Мәхмүт Галәү. Болганчык еллар. Укый Илнур Закиров. Ил тыныч чакта. Беренче бүлек. Каклаган казны коймакка төреп, коймакны каймакка манып. Төш вакытлары җитәрәк, көн кисәк үзгәреп китте. Тау-тау ак болытлар куерып, салынкы кара кучкыл яңгыр болытларына әверелделәр. Каты җил өй түбәсе саламнарын тузгыта, тирәкләр яшь ботакларын җиргә чаклы иеп, зарланышкан сыман шаулаша башладылар. Һавага күбәләк өере шикелле ап-ак шымыр чәчәкләре тузгып очты. Аннары шыбырдап яңгыр яварга тотынды. Җылы бөркеп, тирес исе аңкытып яткан буразналар өстеннән кешеләр башларын күтәрделәр. Яңгыр кыеп яварга керешкәч, алар ышык урыннарга кереп постылар. Буразна араларыннан гөрләвекләр ага башлады. Җир камыр кебек күперде, кабарды. Утыртырга дип ярып салган бәрәңге чиләкләренә яңгыр суы тулды. Керәк тырма саплары кыеп яуган яңгырда юылып агарып калды. Яңгыр кисәк кенә башланган кебек, кисәк кенә узып та китте. Ялт итеп яңадан кояш чыкты. Яшел яфраклар өстендә өнҗе бөртекләридәй тамчылар җемелдәшә башлады. Йомшак кына сары мамыклы нәни бәбкәләрен ияртеп, казлар яңадан урамга чыктылар. Көнчыгышка таба китеп барган яңгыр болыты өстендә дугайланып салават күпере сызылды. Күк күкрәгән тавышлар кайдадыр еракта тынып калдылар. Шул вакыт ындырлар арасындагы юлда җигүле ат күренде. Арбага 2 кеше утырган иде. Җигүле ат тоякларыннан пычрак чәчрәтә-чәчрәтә авыл башына җитеп, басу капкасы төбенә килеп туктады. Капка янында бу юлы малай-шалай күренми иде. Гадәттә, алар гел шул тирәдә булашалар. Авыл аша узучыларга капка ачалар, аннары узгынчылар сипкән вак перәннекләрне шау-шу килеп, үлән арасыннан җыярга керешәләр иде. Арбадагыларның берсе малайларга дип әзерләп куйган бер уч перәннекне капчыгына кире салды да җиргә төште. Капканы ачып, атны керткәч, капканың мунчала бавын яңадан казык башына элде, арбага утырып, дилбегәне какты. Икенчесе төенләнеп беткән иске чыбыркысы белән атка сугып алды. Шуннан соң алар киң генә урамга килеп керделәр. Яшел чирәм уртасыннан елан кебек боргаланып, кара тасмадай сузылган юлда яңа көпчәк эзләре һәм дагасыз ат тояклары эзе төшеп калды. Авылның уртасында юан гына манаралы таш мәчет күкраеп утыра. Шул мәчеткә җитәрәк, юлчылар өстенә кичрәк кенә такта түбә тоткан урыс капкага таба борылдылар. Тузгак чәчле, ялан аяклы бер кыз бала әлеге йортка таба борылган җигүле атка беравык карап торды да, исенә килеп, нечкә генә тал чыбыгы белән казларын юлдан читкә куарга кереште. Ана каз башын күтәреп, каты тавыш белән каңгылдый башлады һәм алпан-тилпән атлап бәбкәләре янына сыенды. Балалары янында сакта торган ата каз исә озын муенын сузып, ысылдый-ысылдый арбага таба китте. Җигүле ат ябык капка төбенә килеп туктады. Арбадагыларның берсе тагы җиргә төшеп капканы ачты, атны ишек алдына керткәч, өйгә таба атлады. Аның башында кокардалы, козырёксыз солдат фуражкасы, өстендә кара тужурка, зәңгәр канатлы кара чалбарының балакларын күн итек кунышы эченә кертеп кигән, биленә сары каеш буган иде. Юлдашы күрше авыл марые, солдатны каладан атына утыртып кайткан иде. Йортка керүчеләрнең каршысына кулына агач җамаяк тоткан таза гына бер карчык чыкты. Ул баскычка басып, әлеге кешеләргә гаҗәпләнеп карап торган арада, солдат аның янына ук килеп: "Исәнмәнкәй!" диде. "Эй, Аллам, кемсең бу?" "Бу мин, әнкәй. Танымыйсыңмы әллә? Угылың Әхмәт Сафаич." Карчыкның кулыннан агач җамаягы төшеп китеп, ат аяк астына тәгәрәде. Карчык: "Эй, Аллам, танымадым шул, балакаем, танымадым", диде дә улына килеп сарылды. Күз яшьләре улының солдат тужуркасына тамды. "И, балакаем, миңа да бу көннәрне күрергә язган икән", диде карчык. "Баш исән булса, бер әйләнеп кайтасың икән шул, әнкәй", диде улы. Өйдән солдатның абыйсы Вафа йөгереп чыкты. Карыйм, нинди үрәтник икән бу, мин әйтәм. Безнең Әхмәт Сафа икән ләбаса, диде ул. Читән аша бу тамашаны карап торган күрше малае
тиз генә урамга йөгереп чыкты да иптәшләренә: «Патый әбинең солдат улы кайтты!» – дип сөрән салды. Малайлар бу яңа хәбәрне шундук элеп алдылар. Таяк атларына атланып: «Миңлебай солдаты кайткан! Миңлебай Сафасы кайткан!» – дип, урам буйлап кычкыра-кычкыра чабышып киттеләр. Ул арада хәбәр бөтен авылга таралып өлгерде. Һәр йортта Миңлебайлар турында, Сафаның кайтуы турында сөйләштеләр. Ана кешеләр шул уңай белән үзләренең солдат балаларын искә төшерделәр. Ата кешеләр дә патша хезмәтенә киткән улларын телгә алдылар. Ир туганын, кызлар сөйгән егетләрен искә алдылар. Ишек алды бала-чагалар белән тулды. Алар күчтәнәч өмет итеп Сафа тирәсендә бөтереләләр. Бер-берсен чиметешәләр иде. «Барыгыз, ычкыныгыз моннан, аяк астында чуалмагыз! Солдат кешенең нинди күчтәнәче булсын? Каладан кайтучы мәллә ул сезгә!» – дип кычкырды Вафа. «Тиме аларга!» – диде Сафа. Арбадан кичкенә капчыгын алып, малайларга учлап-учлап кызыл билле прәннек, эрбет чикләвеге сипте. Вафа арбадан энесенең сандыгын алып өйгә кергәндә, бу эшне өнәмичә: «Бик байып кайттыңмыни?» – дип куйды. Аның артыннан башкалар да өйгә керде. Бала-чага талаша-талаша юеш үлән арасыннан җыйган прәннекләр белән авызларын тутырып, учларына чикләвек тотып таралыша башлады. Әүмәкләшеп талашканда берни эләктер алмаганнары гына капка төбендә торып калды. Алар ерак юлдан кайткан кунактан күчтәнәч өмет итеп бүрәнәләр үстендә утыра бирделәр. Тиз генә самавыр куелды. Баздан куе сөт өсте алып менделәр. Бөтен өй җәмәгате чәй эчәргә утырды. Иң түргә 100 яшьлек Зөһрә әби, аның бер ягына аякларын көчкә бөкләп Сафа, икенче ягына Патый карчык утырды. Вафа аякларын сәкедән салындырып, самавар артыннан урын алды. Вафаның хатыны чәй ясап торды. Барысы да җанланып сөйләшергә керештеләр. Шатлыклы, кайгылы хәбәрләр, гайбәт, зарлану сүзләре туктаусыз сибелеп кенә торды. Сүзгә сүз ялганып, истәлек артыннан истәлек үрелде. Гадәттә башкалар сөйләгәндә тын гына утыра торган Зөһрә карчыкта бу юлы авыз йомып кала алмады. Моннан 60-70 еллар элгәре булган хәлләрне сөйләп китте. Чәйне бик озаклап, маңгайларына бөрчек-бөрчек тир бәреп чыкканча эчтеләр. Солдат белән күрешергә дип, әледән-әле күршеләр керә торды. Берсен утыртып өлгермәделәр, икенчесенең сәламе ишетелде. Вафа әледән-әле: «Вәгаләйкүм әссәлам, әйдә кер, Гариф бабай. Рәхим ит күрше, әйдә, кер», дип каршы ала торды. Хәл белешергә килүчеләрнең бер ишесе: «Картлар әйткәннәр, 6 яшьлек юлдан кайтса, 60 яшьлек хәл белә килер дигәннәр», дип акланып сөйләнә керде. Килүчеләрнең һәр кайсы Сафа белән күрешеп, мич буена чүгәли, дога кылып битен сыпыра да тегене-моны сорашырга керешә иде. «Я, ничек соң? Дөньялар тынычмы? Патшалар сугыш ачарга җыенмыйлармы? Хәлифә мөселманнарны якларга уйламыймы икән? Әфган сугышы хакында бер нәрсә ишетмәдеңме? Ул турыда Кызылбаш нәрсә ди икән? Кытай патшасы ничек түзеп ята икән соң?» Сафа патшаларының ызгышы хакында да, хәлифә турында, Кытай патшасы турында да берни белми иде. Солдаттан кайткан кайбер кешеләр шикелле, белмәгәнен күпертеп арттырып сөйләргә яратмый иде ул. Шулай итеп, бу турыда сүз бик тиз сүрелә, икенче сораулар башлана иде. «Анда безнең Гайнулланы күрмәдеңме? Аны солдатка былтыр гына алганнар иде. Бәлки, Латыйфны да очраткансыңдыр?» Ләкин Сафа Гайнулланы да, Латыйфны да күрмәгән, очратмаган икән. «Патшаның сарайлары яхшымы? Сукмаган ашлыгы бик күпме? Аның бөтен акчасын җыеп өйсәң, безнең мәчет хәтле булырдыр, ә?» Сафа мактанмыйча күргән-белгәннәрен әйбәтләп сөйләп бирде. Белмәгәнен белмим диде. Хәл белешүчеләрнең берәүләре китә, икенчеләре килә торды. Соңыннан килүчеләр алда килгәннәрнең сорауларын кабатладылар. Сафа берсен дә җавапсыз калдырмады. Миңлебайлар йортыннан чыкканда алар үзара: «Сафа байып кайткан, малайларга учлап-учлап прәннек өләшкән», дип сөйләнделәр. Күршеләрнең берсе Патый карчыкка шаяртып: «Мондый әйбәт улыңа әйбәт кенә бер кыз да табарга кирәк инде», дип куйды. «Язган булса табылыр. Иң элек аның үзен рәткә китерәсе бар әле. Әнә күрәсең, аяк бөкләп утыра да белми башлаган. Ярый, йөрәге каралып кайтмаган булса», диде Патый карчык. «Читәнең тазамы, Мөхәммәд Вафа?» диде әлеге күрше тагын сүз башлап. «Кавалеристлар капка ачып, иелеп керүне яратмыйлар икән алар.
Без солдатта менә болай гына әйтә торган идек, дип әйтәләр дә койма аша гына сикереп керәләр икән. Безнең Корбангали солдаттан кайткач гел шулай әйтә торган иде. Күршеләрнең бер исән читәнен калдырмады, бөтенләй ватып бетерде. Син дә солдат энең ватып бетергәнче читәнеңне рәтләп куй, диде. Аның мәзәгеннән һәммәсе дә көлешеп алды. Икенче берәүсе тагы да үстереп җибәрде. Чиләк белән уклауларыңны да җыеп куй, Фатыйма апай. Солдатлар алар барабан сугарга ярата. Әнә безнең Сәгыйть барабан сугып теңкәбезгә тиеп бетте. Уклавына гына түгел, орчыкларны да эшкә кушты. Бөтен чиләк ләгәннәрне янчып бетерде, диде. Кич кояш байыр алдыннан көтү кайтты. Бәрәннәрен югалткан кәҗә, сарыклар бәлдәшеп уздылар. Көтүченең шарт-шырт чыбыркы шартлатканы, көтүне каршы алырга чыккан малайларның әче тавыш белән кычкырулары ишетелде. Миңлебайныкыларга хәл белешә килгән кешеләр таралышып беткән иде инде. Вафаның хатыны сыер савып, терлекләрне абзарга япты да кичке аш әзерләргә тотынды. Зөһрә әби кысыр ашка бодай тыкмачы һәм таганда туң май белән суган кыздырып салды. Тирәсе калай кисәкләре белән ямалган зур агач табакны табын уртасына китереп куйдылар. Табын янына чәй эчкәндәге тәртип белән утырыштылар. Калын-калын итеп телгән арыш икмәген ашыкмый гына чәйни-чәйни зур агач кашыклар белән аш ашадылар. Туеп кикергәнче ашагач, амин тоттылар да табын яныннан кузгалыштылар. Сафа аш яныннан торгач, урам йөреп кергә булды. Аның кырпусыз җылы бүреген үзе югында 5 ел буе кимичә саклап тотканнар. Бары ара тирәгенә аңа күкәйдән чыккан тавык чебиләрен салгалаганнар икән. Әнисе Сафага шул бүреген китерде дә: «Мә, улым, шул котсыз кәпәшеңне кимә», – диде. Кызырыксыз солдат фуражкасыннан Сафа үзе дә туеп беткән иде инде. Бик сөенеп, әнисе кулыннан бүреген алды, ишек катындагы элгечтән кайры тунын алып кия-кия урамга чыкты. Әнисе аның артыннан: «Сиңа урынны салкын якка җәярмен», – дип калды. «Ярый», – диде Сафа. Капка төбенә чыккач, туктап як-ягына каранды. Аннары тар гына сукмактан су буена төшеп китте. Анда аны егетләр гармун уйнап, җырлап каршы алдылар. Күрешеп, исәнләшеп беткәч, егетләр берсен-берсе уздырырга тырышып, Сафаны авыл яңалыклары белән таныштыра башладылар. Кайсы егет өйләнгән, кайсы кыз кияүгә чыккан, кемнәр үсеп егет булган, кайсы кызлар үсеп буйга җиткән, кайсылары картая башлаган, кайсы кызлар егетләргә бүләкләрен кире кайтарган. Таң сызыла башлап, йолдызлар сүнгәндә генә Сафа арып талып, тәмам күңеле булып өйгә кайтып керде. Әнисе өй алдына җәеп куйган урынга ятты. Урамда егетләр һаман җырлыйлар иде әле. Кимә итек, кич итек, читек аяк талдырмый, сөйгән ярым күрше авылда, ятларга күз салдырмый. Тына барган җыр һәм гармун тавышлары астында Сафа йокыга китте. Ул уянганда кояш инде бик югары күтәрелгән, кешеләр дә эшли-эшли арып өлгергәннәр иде. Сафа үзе югында кадерләп саклап тотылган кара чуклы кызыл түбәтәен киеп ишек алдына чыкты. Әнисе шунда нидер эшләп йөри иде. «Улым, мунча әзер, бар, кереп юынып чык. Аннары чәй эчәрбез», – диде ул. Бакча башындагы кичкенә мунчаның эче чиста итеп юып чыгарылган иде. Казанда кайнар су буланып утыра, зур гына агач мичкәгә салкын су тутырып куелган, шунда ук ялт иттереп агартылган комган да тора. Сафаның юылган күлмәк ыштаннары каталап, бер урынга пөхтәләп төреп, өеп куелган иде. Сафа башта кайын себеркесен кайнар суда пешереп, бик әйбәтләп чабынды. Аннары йомшак ак мунчаланы сабынлап, тәнен кызарганчы ышкып юды. Шуннан соң кыенып, өстенә ару күлмәк ыштан киде дә, ялан аякка гына агач башмак элеп, бакча аша тиз генә өйгә йөгерде. Өйдә чалбарын киеп алды, чөнки бер кат күлмәк ыштан һәм кыска солдат күлмәгеннән ул үзен йоны йолкынган өтек бер әтәч кебек хис итә иде. Зур сәкегә чәй әзерләгәннәр иде. Вафаның хатыны кыймак пешерә. Зөһрә әби Сафага тула ыек тегеп утыра. Әнисе дә тәрәзә янында нидер тегә иде. Сафа аны күргәч гаҗәпләнеп: «Нишлисең, әнкәй?» – диде. «Күрмисеңмени?» – диде әнисе. «Киемеңне төзәтәм. Шушы килеш кеше арасында йөрмәссең ич». Сафаның солдаттан кайткан кара тужуркасы чыннан да кеше арасында йөрерлек кыяфәткә китерелгән иде. Якасына теккән тасмалары белән погоннары сүтеп ташланган, ялтырап торган җиз төймәләрен кисеп алып,
Алар урынына әнисе чи сарык тиресеннән ясалган түгәрәк күн тимәләр таккан иде. Шундый матур тужуркасының бу хәлгә килүен Сафа кызганып куйды. Шулай да әнисенең хәтерен калдырмас өчен: «Ичмасам, тимәләрен калдырыр идең», – дип кенә әйтте. Шуннан соң сәкегә килеп утырды. Барысы да самавар тирәсенә җыела башладылар. Вафаның хатыны, тәрәзәдән башын сузып, лапаста мунчаладан бау ишеп яткан иренә: «Чәй эчәргә кер!» – дип кычкырды. Сафаның битләре мунча кергәннән соң кызарып, яшьлек бөркеп тора. Күперенке мыегы аңа егетләрчә бер кыяфәт бирә иде. «Улым, синең өчен дип каклаган ярты каз саклап тоткан идем. Башта кайсын ашыйсың, казмы, коймакмы?» «Менә коймак та бар», – диде әнисе. «Сусадым әле. Башта чәй ичим, аннары ашармын. Борчылма, ни, һәммәсенә дә җитешермен. Каз итен коймакка төрермен дә, коймакны каймакка манып ашармын», – дип өйдәгеләрне көлдереп алды Сафа. «Кара син аны тәмле тамакны, ничек оста сөйли», – диде Вафа. «И Раббым, менә нинди яшьләр үсә бит хәзер. Бу кадәр дә сүзгә оста булырлар икән», – дип куйды Зөһрә карчык. «Без солдатта чакта катып беткән сухарыйны тозлы картага төрә идек тә, әчегән кәбестә шулпасына мана башый торган идек», – дип шаяртты Сафа, чәй эчәргә керешеп. Бер чынаяк чәй эчкәннән соң ул каклаган казны ашарга кереште. 5 минуттан казның сөякләре генә калды. Мул итеп майлаган коймакларны да ялт иттереп авызына озата торды. Каймакны да онытмады. Ахырында Сафа яңадан чәй эчәргә кереште. Бу кадәр сый өчен 5 ел буе солдат хезмәте ачысын татып кайтырга да ярый торгандыр шул. Тышта тәрәзә турысында кызлар күренеп китте. Аларның кайберләре тәрәзәгә күз салып узудан гына канәгать булмыйча, әле энә, әле орчык, әле киянтә сораган булып, өйгә үк керделәр. Сафа авылда әйбәт егетләрдән санала. Шуңа күрә кызларның һәр кайсының аның күзенә күренәсе килә иде. Сафаның өйдә утырасы килмәде. Ул зиратка барып, әтисенең кабере өстендә Коръән укып кайтырга булды. Көн аяз, җылы һәм җилле иде. Зәңгәр күктә ак болытлар агыла. Иске зиратта ботакларын каберләр өстенә иеп, күңелгә сагыш салып, зифа буйлы каеннар һәм карасу яшел биек наратлар шаулаша иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Икенче бүлек. Сөлекләр. Шәмси мулланың челтәрләп бизәлгән, төрле төсләргә буялган алты почмаклы, чарлаклы йорты мәчет каршысына салынган. Бүрәнәләре юан, таза. Сарыга буялган биек-биек ике капка йортны тагы да мәһәбәтрәк итеп күрсәтә. Ул капкаларның берсе бер вакытта да ачылмый диярлек. Җигүле ат монда елына 1-2 тапкыр гына керә. Урамнан бу капкага таба юл салынмаган, үләнен терлек таптамаган, каз-үрдәк кыркымаган. Яшел хәтфә төсле ямь-яшел. Аның каравы икенче капка турысы тапталып беткән. Бу капка тирәсендә көн узын тавыклар тирес тарана, казлар, күркәләр йөри. Тизәкләре белән бөтен ишек алдын пычратып, ду килеп бозаулар чабыша. Кешеләр хәзрәт янына шушы капкадан керәләр. Шәмси мулланың үз гаиләсе дә шушыннан йөри. Мулланың хәер-фатихасын алырга килүче Сафа да шул капкадан керде. Аш ие ишеге төбенә җиткәч, ул туктап, тамак кыргалап алды, шуннан соң гына кычкырып сәлам бирде. Аның сәламенә каршы җавап булмады. Идән бер тавыш та ишетелмәде. Хәтта мулланың хатыны Әсмә абыстай да симез бите белән тәрәзәгә үрелмәде. Ул җиңнәрен сызганган, яулык очларын баш артына кайтарып бәйләгән килеш, аш өендәге ян сәкедә ниндидер эш белән мәшгуль иде. Тыштан сәлам биргән тавыш ишеткәч, Әсмә абыстай өнәмәгән бер төс белән: «Бар, кара әле, кем килгән икән?» – дип кенә куйды. Асрау кыз тәрәзәдән күз салып: «Миңлебайлар солдаты. Мулла абзый янына фатиха алырга килгән ахры», – диде. «Бераз көтәр, ашыгыч түгелдер әле»,
дип Әсма остабикә бүленгән эшенә яңадан кереште. Кызларга чәй эчертергә дә, юып, җәймәләргә киптерергә салган бодайны чыгып карарга кирәк. Югыйсә кыш-кырт чүпләве я асрау кызның урлавы бар. Күрше авылдан хатыннар сөлгеләр сугып китергәннәр. Аларны да карап, сана баласы, эшләр өчен акча түлисе, җеп биреп җибәрәсе бар. Чүпләмле 18 сөлге, 24 сәрфиткә, 12 тастымал өчен күп акча түләргә кирәк. Исәбен чыгарып кара син аның. Алла сакласын, ашыгып, артыгын биреп җибәрүең бар. Кайберсенә бәлкем акча урынына пыяла муенса, таш мәрҗән, гәрәбә, ука, дыгалык һәм төрле иске-мыска әйберләр биреп булыр. Аларның да бәясен исәпләргә кирәк бит. Вакытың юклыгын сизсәләр, киреләнерләр, акча сорый башларлар, эштән баш тартырлар, кызу эш өсте диярләр. Шуларны мулладан гына исәпләтермен дигән идем, әнә тагын солдаты килеп чыкты. Авызын ачып тора ишек төбендә, дип, кулына бер төргәк сөлге, ашъяулык тотып, бәһане киметер өчен җеп очларын һәм төеннәрне саный-саный үз алдына уйланды ул. «Мулла абзый өйдәме?» дип сорады Сафа, байтак кына көтеп торганнан соң. «Чәнчелеп китсәңче, нәгъләт!» дип мыгырданды Әсма остабикә, сәкедән кузгала башлап. Симез гәүдәсен көч-хәл белән күтәреп, үрдәк кебек чайкала-чайкала чыгып китте. Өске катка менә торган агач баскычка читек үкчәләре белән төнге каравылчы шакылдавыгы тавышы чыгарып, шак-шык басканы ишетелде. Остабикә авыз эченнән тиргәнә-тиргәнә мулла янына менде. Мулланың хатыны читтә эшләп яки солдатта хезмәт итеп авылга кайткан егетләрне яратмый иде. Чөнки аларның кайткан берсе өйләнми калмый иде. Андый егетләргә ул хәтта үзенең дошманы итеп карый. Ник дигәндә, бу егетләр иң яхшы кызларын сайлап алалар, төн буе ашъяулык сөлге сугып, юк-бар муенса беләзекләр хакына күз нурларын түгеп, буй зифалыкларын бетереп, үпкә чире алучыларны Әсмәдән коткаралар иде. Абыстай чыгып китү белән үк, аш өендә чәй көтеп утыручы кызлар тәрәзәгә ябырылдылар. Һәр кайсының күз кырые белән генә булса да Сафаны күрәсе килә иде. Сафа үзенә кызлар каравын күргәч, башта уңайсызланып китте. Шулай да бу хәл озакка бармады. Сафаның үзенең дә бу кызлар алдында егетлеген күрсәтәсе һәм кызларны әйбәтләбрәк күзлисе килде. Аны мулла йортында болай итү килешмәс дигән шик кенә тотып тора. Чөнки мулланың я булмаса остабикәнең икенче бер тәрәзәдән карап торуы бар иде. Шуңа күрә ул тәрәзәдән читкә борылып, кызларның күз карашын бер минутка да онытмыйча, бакчадагы чәчәк түтәлләренә караган булып, яшел рәшәткә буйлап әкрен генә атлап китте. Шулай да егет ара-тирә борылып, ялт кына тәрәзәгә күз атып ала иде. Андагы кызлар арасында ул үзе үпкән, үзен кысып-кысып муеныннан кочкан кызлар да бар иде шул. Аларның кайберләре инде бик иртә кырау суккан чәчәк төсле сулып калган. Шулай да йөзләре әле һаман да сөйкемле, күзләре дәртле ялтырый иде. Мәүлә Кылы авылы үзенең төп нәсел ыруыннан бер мулла да бирмәде. Борын-борыннан анда читтән килеп муллалык иттеләр. Шәмси мулланың атасы Мәбин ахун күрше авылга тау ягыннан килеп утырган ишан улы иде. Мәбиннең сәләтле, зирәк дигән даны ул Бухарада укыган чагында ук таралган һәм бу якларга үзе кайтканчы ук килеп җиткән иде. Мәүлә Кылы авылының элекке карт мулласы үз урынына варис калдырмыйча үлеп китте. Шуңа күрә Мәбин Бухарада укуын тәмамлап, атасы янына кайткач, аңа шул бушаган урынны тәкъдим иттеләр. Әмма зур эшләр башкару турында хыялланган. Үзенә яхшы, зур киләчәк өмет иткән Мәбиннең моңа риза буласы килмәде. Авылыгыз кара, халкыгызны мәҗүсиләрдән аерырлык түгел, мәчетегездә искереп беткән, диде ул. Мәбиннең бу сүзе киндер һәм буз фабрикалары тотып, Бухара, Хива һәм хәтта Себер белән ике арада кәрван белән сәүдә йөртеп байыган атаклы байгура балаларының йөрәгенә кадалды. Башкалар алдында кимсенәселәре килмичә, алар Мәбингә таш мәчет, зур мәдрәсә, муллага җиһазлап һәйбәт йорт салып бирәбез дип вәгъдә иттеләр. Сүзләрендә тордылар. Юан гына манаралы мәчет белән ике катлы зур мәдрәсә әнә шул елларда салынды. Мәбингә баглаган өметләре бушка китмәде. Ул зур мәдрәсәгә җитәкче булып, шунда дин гыйлеме укыта башлады һәм шул мәдрәсәдән байтак кына мулла,
мәзиннәр җитештереп чыгарды. Мөбин мулла картлыгында ахун дәрәҗәсенә җитеп, зур хөрмәткә ия булды. Шәмси әтисе үлгәч кенә Бохарадан кайтып, аның урынына калды. Мөбин улы Мәүлә Кылы авылында әтисе шикелле килмешәк кеше саналды. Мөбин ахун үлгәннең 1нче елында ук ут чыгып мәдрәсә янды. Кайбер усал телләр моны яңа мулла белән аның яшь хатыны эше дип тә сөйләделәр. Ләкин бу астыртын эшне фаш итәрдәй кеше табылмады. Бу каза Шәмси мулланы кайгыга төшерсә дә, аны авыл малайларына әлифба танытудан, өлкән шәкертләргә дин укытудан коткарды. Шәмси үзе дә, хатыны да эшнең болай булуына эчтән бик сөенделәр. Янган мәдрәсәне яңадан эшләтү түгел, кечкенә генә бер мәктәп салу турында да сүз чыгармадылар. Моның сәбәбе аңлашыла иде. Теге мәдрәсә исән булса, Шәмсигә хәтта үзе теләмәсә дә, күрше авыл мөдәрисе Исхак муллага каршы көрәшне дәвам иттерергә туры килер иде. Мәрхүм Мөбин ахун Исхак муллага каршы 25 ел буе туктаусыз көрәшеп килгән иде. Ә менә Шәмси хәзер көрәшә алмый, чөнки ул Исхак мулланың кызы Әсмага өйләнгән иде. Әнә шул Әсма аркасында инде Шәмси атасы Мөбин ахун юлыннан китәргә теләмәде. Әтисе кебек үк дан-шөһрәт яратучы Әсманың бөтен тирәенгә баш буласы килә иде. Шәмси исә йомшак холыклы кеше, кайгы мәшәкатьсез, тыныч кына яшәргә ярата иде. Әсмага аны үз кулына алып, үзе теләгәнчә борып йөртү әллә ни кыен булмады. Шулай итеп Шәмси тора-бара ерак Гарәбстанда һәм Һиндстанда гарәпчә матурлап бизәкләп басылган зур, калын китапларны һәм борынгы кул язмаларны укуын ташлап, Әсманың бөтен эшендә ярдәмчесе булып китте. Ул еш кына чарлагына менеп, йомшак келәм өстендә ялтыравыклы ука йомгаклары сүтә, яки җепкә пыяла муенсалар, таш мәрҗәннәр тезеп утыра торган булды. Хатыны Әсма Сафа килгәнен әйтергә дип менгәндә дә, Шәмси мулла шул эш белән мәшгуль иде. Җепнең монысы минемчә бик үк әйбәт булмады. Шуала да тора, көчкә рәткә китердем, диде мулла хатынына. Кешегә ышансаң шул инде, дип Әсма остабикә иренең эшен җентекләп карарга кереште. Икенче юлы каладан үзебез алдыртырбыз, ел буена җитәрлек итеп. Анда сине Миңлебай солдаты көтә, фатиха алырга килгән, диде ул аннары исенә төшереп. Бар, аны тизрәк озат та, ирләнгән җепне үлчә. Муенсаларны төштән соң да тезәргә була, ашыгыч түгел. Килгәнмени? Шәй ишертеп җибәрергә иде, диде мулла. Булай да ярар. Кайткан бер солдатка шәй ишертә башласаң, башыңдагы чәчең калмас. Мужик сасысыннан айный алмассың. Аның белән бик сүз узайтма. Муеннан эш, бодайны караштыр. Ярар, карармын, дип, Шәмси мулла авыр гына атлап ишеккә таба китте. Әсма аш өенә төште. Сафа кычкырып сәлам бирде дә муллага таба атлады. Мулла: «Ва галәйкем әссәлам! Рәхим ит, Әхмәт Сафа», дип, йомшак ак кулларын күрешергә сузды. Күрешкәч дога кылып алдылар. Мулла чалара башлаган кыска сакалын сүзсез генә сыйпаштырып тора башлады. Сафа ашыгып кесәсенә тыгылды. Кунакның бу хәрәкәте мулланы яңадан бер кулы белән сакалын сыйпап, икенче кулын Сафаның солдат паёгы сатып тапкан 20 тиен көмешен алырга дип сузарга мәҗбүр итте. 20 тиенлек көмеш мулланың чапан кесәсенә шуып төшкәч, икәүләп тагын дога кылдылар. «Ни хәлләрең бар? Исән-сау йөреп кайттыңмы?» – диде мулла. «Аллага шөкер әле, мулла абзый. Сезнең хәер догада йөреп кайттык». Бакчадагы эскәмиягә утырдылар. Мулла Сафаның кай җирләрдә хезмәт итүен сорады. «Аршауда, мулла абзый», – диде Сафа. «Анда нинди халык күбрәк соң? Урысмы, ниме?» «Аршауда урысны бик әз диләр, мулла абзый. Күбесенчә поляклар белән җәбриләр». «Алай, җәбриләр дигәнең яһүдиләрдер инде ул. Поляк дигәнең нинди халык соң? Насранилармы, габранилармы?» «Белмим шул, мулла абзый. Мөселманнар да бармы?» «Анысын әйтә алмыйм, мулла абзый, күрмәдем». «Солдатлар арасында мөселманнар бар идеме соң?» «Күп иде». «Намазны вакытында укый ала идегезме?» «Ходай үзе кичерсен инде, мулла абзый. Гает намазларын гына укый идек». «Хуш, кафирлар арасында яшәүе җиңел булмады алайса». «Кафирлар арасында яшәүе җиңел булмады алайса».
Ничек ашаталар иде соң? Ачтырга туры килмәдеме? Төрле чаклар булды инде, мулла абзый. Алай бик кыен булмады. Шаят, харам ризык ашатмаганнардыр бит. Без анысын каян белик инде, мулла абзый? Биргәнне ашадык. Харам ризык биргән булсалар, Ходай үзе кичерсен инде. Амин, дип мулла яңадан битен сыйпады. Бусы инде китәргә вакыт дигән сүз иде. Сафа бу ишарәне шундук аңлап алды. Бу юлы сине өйгә алып керә алмадым инде, Әхмәт Сафа. Абыстайыңның бик мәшәкатьле чагы. Икенче бер бушрак вакытта чәй эчәргә кил, диде мулла. Алла боерса килермен, диде Сафа. Икәү бергә бакчадан чыктылар. Капка төбенә җиткәч, мулла: «Мәзингә кермәдеңме?» дип сорады. «Юк әле, хәзер барам». «Бик хуш, бик хуш. Аның да фатихасын алырга кирәк». Сафа мулла белән саубуллашып, капкадан чыгып китте. Сабирҗан мәзиннең указы юк иде. Заманында Шәмси мулланың яхшы карашы аңа дин әһле булып китәргә ярдәм итте. Ул Мөбин ахун мәдрәсәсендә укып, 20ләп дуга ятлады, намаз уку тәртибен өйрәнеп алды. Аның атасы Гариф мәзин дин эшен сәүдә эше белән бик оста аралаштырып яши иде. Ул балаларының аң белем алуларына әллә ни әһәмият бирми, аларны яхшы сәүдәгәр итәргә генә тырыша иде. Шул хакта сүз чыкса, Гариф мәзин гел әйтә иде. Үлгән мужикны кафенгә төреп, кабергә төшерер өчен әллә ни гыйлем кирәкми. Әгәр халык углымны мәзин итеп куярга теләсә, ул болай да үз эшен алып бара алыр. Куймасалар инде сату итәр. Бик зур кәсеп ул сәүдә, бик зур кәсеп, ди торган иде. Гариф мәзиннең барлык уллары үзе исән чакта ук Төркстанга киттеләр. Шунда яхшы гына төпләнеп алып, зур байлык җыйдылар. Әтиләре янында өлкән улы Сабирҗан гына торып калды. Сәүдә эшендә ул әтисенә бик яхшы ярдәмче иде. Гариф үлгәннән соң, яңа мәзин кую мәсьәләсе килеп баскач, Сабирҗанга бурычлы кешеләр читтән китерткәнче халыкны бу урынны Сабирҗанга тәкъдим итәргә димләделәр. Яңа кеше килүеннән куркып, Шәмси мулла да бу фикерне куәтләде. Әсма остабикә дә каршы килмәде. Шул хакта Сабирҗанның үзе белән сөйләшкәч, ул бик риза булды. Уфага барып имтихан бирү һәм указ алу турында берәү дә сүз кузгатмады. Шулай итеп Сабирҗан мәзин булып китте. Мәгәр сәүдә эшләрен ташламады. Авылдагы бердән-бер кибет һаман аныкы булып кала бирде. Ул һәр төрле чимал, күкәй җыйды, икмәк белән сату итте, чып та суктырды. Ике улы ел әйләнәсендә калага 3 олау белән төрле азык-төлек илтеп сата иде. Мәзиннең 3 хезмәтчесе аның җирен эшкәртә. Сабирҗан авылдагы барлык ярлының диярлек җирен арендага ала иде. Кышкы озын төннәрдә бу җир хуҗалары мәзингә чып та сугалар. Җәй көне аннан алган бурыч исәбенә басуда урак уралар, печән чабалар, ашлык сугалар иде. Елның елында бурычларын түли алмыйлар. Һәм шул сәбәпле аларның тәненнән камчы эзе төшми. Ярлылар күбрәк кыйналган саен мәзин байыгына бара, чөнки ярлыларның аңардан алган бурычлары арта бара иде. Сабирҗанның мал-туары да аз түгел иде. Ул үзенә аерым көтүче тота, аның көтүе кырга мирникеннән алда чыгып, соңрак кайта иде. Шуңа күрә Сабирҗанда авылдашларыныкына караганда сөт тә күбрәк, йон да яхшырак, үрчем дә артыграк була иде. Әмма Сабирҗан булар белән бергә мәзинлек хезмәтен дә онытмый. Елның теләсә кай вакытында, җил яңгырда, буранда да, нәкъ тиешле вакытында мәчет манарасыннан сузып-сузып азан әйткән тавыш ишетелә. Ул вакытында килеп мәчет ишеген ача, кыш көне барып мичләренә яга, идәнен себерә, тузанын сөртә. Барлык җыен мәҗлесләрендә Сабирҗан аш бүлә, кунакларга бәлеш кисә. Ул мәет юудан да чирканмый. Һәм мәетне кабергә төшергәндә беренче булып туфракны үзе учлап ташлый. Садакадан бер кайчанда баш тартмый. Сабирҗан солдаткалар белән яшьрәк тол хатыннарны да буш уздырмый. Җае туры килсә, хәтта көчләүдән дә тартынмый икән дип тә сөйлиләр иде. Шундый кызык бер хәл күп кешенең исендә әле. Бер вакыт мәзин суга баручы кызларны мәчет манарасыннан бик бирелеп карап торганда, башыннан чалмасы төшеп китә. Ләкин бу хәл турында беркем дә бер сүз чыгармый. Кайбер кешеләр аңардан курка, кайберәүләрнең өйдәге чүпне тышка чыгарасы килми.
Сабирҗан гадәттә өстенә озын ак күлмәк, кызыл тимәле кара камзул киеп йөри. Камзулының шактый тирән түш кесәсенә һәр вакыт нәрсәдер тутырылган булып, кесәсе стенага кагылган почта яшиге шикелле кабарып тора. Таза йодрыклы мәзин бөтен акчасын үз янында саклап йөртәдер кебек иде. Сабирҗанның сәүдә эшләре гел алга бара, байлыгы ишәя, байлыгы арткан саен көндәшләре дә арта иде. Шулардан иң куркынычы Шәмси мулла белән аның хатыны Әсма. Баштарак Әсма остабикәнең үз байлыкларын ишәйтергә тырышуы Сабирҗанны әллә ни борчымый иде. Әммә тора-бара Сабирҗан шактый борчуга төшә башлады. Шулай итеп, алар арасында тыштан дуслык кабыгы астына яшеренгән астыртын көрәш башланды. Мәзин үзенә өмәгә кешеләр чакырса, Әсма остабикә дә шундук өмә җыя иде. Кайвакыт өмә җыю икесенеке дә бер үк көнгә туры килә. Һәм кешеләр дин әһелләренең хәтерен калдырудан куркып, кайсысына барырга белми аптырап кала торганнар иде. Сафа, Шәмси мулла белән Сабирҗан мәзингә хәл белешеп, Фатиха алырга барган көнне Әсма остабикә бодай юарга өмәгә кызлар чакырган иде. Мәзин йортында да лапас астында бер төркем кыз кыркын җырлый-җырлый җитен талкыйлар иде. Талкы кызым, талку кайгы тарата. Җитен талкыган кызларны егетләр дә ярата. Талкы кызым, мин дә шулай талкыдым. Үзелеп сөйгән егетең булса, миңа әйтмә дә бар кызым. Сабирҗан мәзин кызлар тавышына ара-тирә колак салып, зур йорты буендагы таш эскәмиядә үзеннән бурыч алучыларның исемлеген карап утыра. Ул кайсы ярлының үзенә ничә көн эшләргә тиешлеген исәпли иде. Сарыга буялган ян капканы ачып, Сафа килеп керүгә, авыр чылбырын чылтыратып, оясыннан зур кызыл эт атылып чыкты да котырынып өрергә тотынды. Мәзин кенәгәләреннән аерылып башын күтәрде, керүче кешене танып алгач, «Ус, курыкма, бәйдә ул!» дип кычкырды. Сафа сәлам биргәннән соң, әзерләп куйган 20 тиен көмешен мәзиннең учына салды. Мәзин дога кылып битен сыпырды. «Я, ни хәлләрең бар?» «Аллага шөкер. Дөньялар тынычмы?» «Аллага шөкер, ул бу ишетелми әле. Синең кайтканыңны ишеткәч исем китте. Әле кичә генә киткән кебек идең, шул кадәр гомер узды да микәнни инде?» «Узды шул инде, Мәзин абзый. Туган илдә гомернең узганын сизмисең дә. Ә менә чит җирләрдә көне ай, айы ел булып тоела икән. Мәзин Сафадан нинди калада хезмәт иттең, халык күпме, анда нинди эш белән шөгыльләнәләр дип сораштырырга кереште. Андагы күкәй бәяләре белән, чыпта, шимал кебек нәрсәләрне кайдан китерүләре, сәүдә яклары белән дә кызыксынды. Шул вакыт капка ачылып, кычкырып сәлам биргән тавыш ишетелде. Мәзин керүче кешене тавышыннан ук танып алды. «Ва галәйкем әссәлам! Әйдә кер, Гыймады абзый!» дип кычкырды ул. «Азан әйтер вакыт җитте бит. Мәзинебез берәр җиргә китмәгәнме дип белешергә керүем иде», дип баскыч янына авылның бай куштаны умартачы Гыймады килде. Мәзин башлы суган шикелле йомры көмеш сәгатенә карады да, «Бәрәкалла! Сөйләшеп китеп, намазны да оныта язганмын ич», дип урыныннан торды. Сафа да кузгалды, икесе белән дә саубуллашкач, намаз артыннан дога кылганда, аны да онытмаска үтенеп, өенә кайтып китте. Ә Мәзин җиңнәрен сызганып, тәһарәт алырга әзерләнә башлады. Умартачы Гыймады авылның иң бай, иң дәрәҗәле куштаны иде. Ул бик тиз баеп китте. Кайбер кешеләр Гыймады хәзинә тапкан икән дип сөйләделәр. Кайберәүләр аның йортына бер бай мусафир кереп, кинәт үлеп киткән дә, йорт хуҗасы шул кунакның акчасын үзләштергән диделәр. Чынында исә моның сәбәбе бөтенләй башка иде. Ул күп еллар буена үз авызыннан өзеп дигәндәй, бөтен булган акчасын баю эшенә җикте. Салкын кыш көннәрендә үк үзенә файдалы шарт белән ярлыларны кыр эшенә яллый һәм юк кына бәягә аларның җирләрен сатып ала иде. Көннәрдән бер көнне аның башына умарта тотарга кирәк дигән уй килде. Умарталары бик яхшы күч аера башлады. Һәм озакламый Гыймадыйның әллә ни зур булмаган бакчасында умарталарына урын да җитмәс булды. Шуннан соң ул аларны урманга үз диләнкәсенә күчереп, тирәли киртә тотты. Шалаш кырып, каравылчы яллады. Тирә-яктагы урманны ел сайын кисә баралар. Ә Гыймадыйның умарталыгы ачык аланда әрәмәлек кебек җәелеп утыра иде.
Берничә елдан соң инде Гыймадыйның байлыгы Сабирҗан белән ярышырлык дәрәҗәгә җитте. Ярлылардан файдалану мәсьәләсендә ул аны шәт узып та киткәндер. Үзенең дәрәҗәсе төшүдән курыкмыйча, ул ачыктан-ачык эш итә иде. Мир эшләрендә Гыймадый гадәттә үзенә файдалы фикергә кушыла. Әле мәзин ягында, әле мулла ягында булуына бер дә уңайсызланмый иде. Имә белгән бозау ике сыерны имәр дигән мәкальдән чыгып, алар арасындагы дошманлыктан ул һәрвакыт үзенә файда таба иде. Сабирҗан исә Гыймадый белән дус булуның үзе өчен файдалы икәнен күптән аңлаган иде. Ул аны олылый, хөрмәт итә, аның белән сак эш кыла торган булды. Гыймадыйның хезмәтчеләрен үзенә чакырмый, аңа бурычлы кешеләрне үз ягына тартмый башлады. Үз нәүбәтендә Гыймадый да мәзиннең мондый карашын хуп күрә иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Өченче бүлек. Миңлебайныкылар. Тышта һава чиста, саф, бераз салкынайта башлаган. Йортларның такта түбәләрен ак бәс сарган, ә салам түбәләр карасу төстә дымланып күпрә төшкәннәр. Күктә йолдызлар җемелдәшә. Йокы аралаш Сафаның аңына ниндидер чит тавыш килеп керде. Уянып китте, шулай да күзен ачмады. Ул үзен әле һаман да Варшаудагы караңгы солдат казармасында агач нарда ятадыр шикелле тойды. Менә хәзер фельдфебель килеп җитәр дә, сүгенә-сүгенә урыныннан торырга кушар. Шундук сикереп тормасаң, яңагыңа да салып җибәрер кебек. Йокы исереклеге белән тарткалашып ята торгач, Сафа баягы тавышны тагын ишетте. Йокысыннан тәмам айныды. Әллә агач идәнне күсе кимерә, әллә мәче баласы ниндидер каты әйбер тәгәрәтеп уйный иде. Такта бүлем ярыгыннан якты саркып керә. Кемнеңдер пышылдап сөйләшкән тавышы ишетелде. Нәрсәдер кыштырдап куйды. Сафа урыныннан сикереп торып бүлмә ишеген ачты. Каплап куйган чүлмәк өстендә кечкенә генә лампа янып тора. Идәндә киез көрпә өстендә аякларын сузып, алга иелә төшеп, Зөһрә карчык утыра иде. Куркып киттем, әби. Әллә карак мазар кергәнме дип торам, диде Сафа ишектән чыгып. Мин әле бу улым, мин. Карчык башын күтәрмәде. Сафа аның ни белән шөгыльләнгәнен аңлый алмыйчарак торды. Нишләп утырасың? Эй, улым. Карт кешенең хәле шул инде, йокым килми. Бер нәрсә тегәр идемдә күзем күрми. Менә шакмак уйнап утырам. Чыланга чыгарга туры килде. Идә уйнасам, абыең тиргәнә башлый. Син ачуланма инде миңа, диде карчык. Гаепле кеше сыман төссез күзләре белән Сафага күтәрелеп карады. Аның ачуланмавын күргәч, яңадан идәнгә иелде. Ул бер уч шакмакны чәчеп җибәреп, берсен-берсенә чиртеп тидерә дә, аларны яңадан корышып беткән кулына җыя бара. Үзе тешсез авызын ача төшеп, тиде, юк тимәде, хәрәмләшмә, менә шулай, дип сөйләнә иде. Сафа аның шулай авыз эченнән генә сөйләнүен тыңлап торды. Әбигә балалар акылы керә башлаган, дип уйлап куйды, һәм бүлмә ишеген ипләп кенә япты да, тагын йокларга ятты. Йокы аралаш әбисенең тиде, юк тимәде, менә шулай, дигән сүзләре ишетелеп торды. Зөһрә әбинең ире Миңлебайны җирләгәненә 30 ел инде. Ул үзенең яшен куян елы, барс һәм җылкы еллары белән санап, 70 яшьләр чамасына китереп чыгара. Ә метрика кагазы буенча аның яше 100 тирәсендә инде. Шулай да үзе шактый нык әле, акылында да зәгыйфлек юк. Ул хәленнән килгәнчә тишек-тышык киемнәрне ямый, өйдәгеләрнең барысына да таза бияләй оеклар җитештереп тора. Аның өчен иң кыены төн уздыру. Төнлә йоклый алмый интегеп чыкмас өчен ул әнә шул уенны уйлап тапкан. Вафа белән Патый тыныч ятмау өчен аны гел ачуланалар. Шуңа күрә карчык чыланга күчә. Җәй һәм яз көннәрендә чыланда өйдәгедән яхшырак, ләкин көзге һәм кышкы озын төннәрдә аның хәле бик кыенлаша.
Зөһрә карчык элекке яхшы заманнарны бик әйбәт хәтерли әле. Миңлебае исән чакта ул бөтен йортка үзе хуҗа иде. Ире аны яратты. Миңлебайны бөтен тирә-як халкы хөрмәт итте. Кешеләр аны туры сүзле, намуслы һәм гадел булганы өчен ярата иде. Ул байлык җыярга омтылмый, үз мәнфәгатен җәмәгать мәнфәгатеннән өстен куймый иде. Улы Салихка да шундый бул дип васыять әйтеп калдырды. Ләкин аның васыяте тормышка ашмады. Салих бер катлы юаш егет булып үсте. Староста кызына кырыс холыклы һәм хәйләкәр Фатымага өйләнгәч, ул бик тиз аның йогынтысына бирелде һәм үлгәнче хатыны сүзеннән чыга алмады. Башта каенатасын, аннары ирен җирләгәч, Патый кушаматлы Фатыма үзенең ике улы белән кызыннан гына түгел, каенанасыннан да бер сүзсез буйсынуны таләп итте. Зөһрә карчыкның буйсынмый чарасы калмады. Балалары әниләренә каршы килергә батырчылык итми иде. Күршеләр Патыйның холкы белән усал теленнән куркалар. Гел аның күңелен күрергә тырышалар. Кунакка чакырып, аны түргә остабикә белән янәшә утырталар иде. Һәр нәрсәнең алдын-артын уйлап эш итә белүче хәйләкәр Әсма остабикә дә Патыйның үзенә яхшы ярдәмче яисә аяусыз дошманы булачагын бик тиз абайлап алды. Шуннан соң ул Патыйга яраша, аны күккә чөеп мактый башлады. Аның шикелле үк хәйләкәр Патый да остабикәнең ниятен сизеп моңа бик риза булды. Шулай итеп алар телдән әйтеп сүз беркетмичә генә дуслар булып киттеләр. Һәм бу хәлгә икесе дә бик канәгать иделәр. Еллар үтә торды, таза яшь Патый картаеп карчыкка әйләнде. Улын өйләндерде, кызын кияүгә бирде. Хәзер инде аны я яучы карчык итеп, я кендекче әби итеп кенә чакыра торган булдылар. Патый андый эшләрнең берсеннән дә баш тартмады. Аның гадәт холкы үзгәрмәде, йортта бөтенесенә бер үзе баш булып килә бирде. Барыннан да бигрәк киленгә, Вафаның хатынына кыен иде. Патый аны һәр вакыт кимсетә, кыерсыта, әледән-әле «Килен кеше ул эт белән бер, икесенең дә урыны чүплек башында» дия иде. Бер көнне киленнәре: «Әнкәй, син үзең дә кайчандыр килен булгансыңдыр ич. Сине дә шулай эткә тиңлиләр идеме?» дигәч, Патый: «Мин үзем әйбәт идем» дип кырт кисте. Киленнең ике баласы һәр вакыт диярлек үз әти-әниләрендә яши иде. Әллә нидә бер бу йортка кайтсалар, Патый аларга: «Аяк астында чуалмагыз, барыгыз ычкыныгыз моннан, күземә күренәсе булмагыз» дип кычкырынып кына торды. Шуннан соң балалар чыгып китәләр. Вафа белән хатыны балаларын якларга батырчылык итмиләр. Патый күз алдында хәтта балаларын сөяргә дә куркалар иде. Кайчакларда күрше авылдан балалары белән кияүгә чыккан кызы да килә. Алар килгәч, Патый: «Бусы кызым баласы, балдан да татлы анасы» дип оныкларын сөяргә керешә иде. Ә Вафа балалары өчен аның икенче мәкале бар. «Бусы улым баласы, еландай зәһәр анасы» дип аларга чиртеп яки чеметеп ала иде. Патый кызы белән кияүен хәзинәсендә булган сые белән сыйлап кунак итә. Улының гаиләсе белән кызы гаиләсенә бөтенләй аерып карый. Бу хакта да аның үз мәкале бар иде. «Язгы катык ярык кашык улым белән киленемә, көзге катык көмеш кашык кияүем белән кызыма». Шулай да ул Вафаны кече улыннан күбрәк ярата. Һәр җирдә аны алга уздырырга, мир эшләренә катнаштырырга тырыша, аны куштан итәргә омтыла иде. Патыйның бу тырышлыгы бушка китмәде. Вафаны кунакка ешрак чакыра, җыеннарда аның сүзенә колак сала башладылар. Берәүләр моны Патыйның әшәкелегеннән куркып эшләсә, икенчеләре этнең күңеле бер сөяк дигән мәкалдән чыгып эш итәләр иде. Вафа тузга язмаган сүзләр сөйләсә дә, аны бүлдермиләр, аннан көлмиләр иде. Вафа әле яшь булса да, үзенең киләчәгенә ваемсыз карамый иде. Ул халыкның бабасы Миңлебайга булган хөрмәтенә һәм Патыйның йогынтысына таянып, анасы ярдәменнән мөмкин кадәр күбрәк файдаланырга тырыша. Патыйның өлкән улы төсе бите белән генә түгел, холкы белән дә әнисенә охшаган. Әтисенең йомшак холыклы булуы аркасында Миңлебайлар нәселенең югалган абруен атын яңадан кайтарырга исәпле иде ул. Үз кирәген чамалый белә торган һәм хәтта бер кадәр кыюлыгы да булган Вафа киләчәктә үзенең икенче Миңлебай булачагына нык ышана иде. Миңлебайныкылар турында сүз чыкса, һәммәсе: «Вафа кыеп куйган Патый инде, ә Сафа нәкъ Салих абзый» дия торганнар иде. Сафа чыннан да абыйсының капма каршысы иде.
Юаш холыклы бу эчкерсез егеткә үз кирәгеңне генә чамалау, хәйлә дигән нәрсәләр бөтенләй хас түгел. Әгәр дә Сафа бер эшкә бирелсә, чын күңеленнән озакка бирелә. Абыйсы белән әнисеннән ул минлекле, кымсыз булмавы белән дә аерылып тора. Ходай үзенә яхшы хатын бирсен инде. Патый шикелле берәр явызы туры килсә, бызауга әйләндерер үзен, ди торганнар иде күршеләре. Дөрестлек юк түгел иде бу сүздә. Патый Салихның икенче хатыны иде. Беренче хатыны бик яшьли үлеп, аңардан Таҗи исемле бер малае калды. Әнисе үлгәннән соң кечкенә Таҗины караучы кеше булмады. Шулай да Миңлебай карт исән чагында оныгы әллә ни кыенлык күрмәде. Бабасы үлгәннән соң Патый кулына эләккәч, 9 яшьлек Таҗи бөтенләй ярдәмчесез калды. Аның өчен авыр тормыш башланды. Тамагы һәр вакыт ачлы-туклы, өсте-башы сәләмә, өйдә үз пычмагы юк, аңа берәү дә ягымлы, җылы сүз әйтми, якты чырай күрсәтми. Аңар гел авыр эш кушалар һәм гел сәбәпсезгә диярлек аны орышып тиргәп торалар иде. Чебине карга алып китсә дә, сарык бәрәненең аягына сыер басса да яки бызау, борынсасын салып анасын имсә дә Таҗи гаепле. Патый икмәге уңмаса, сөте эреп чыкса яисә чүлмәге ватылса да, ачуын Таҗидан ала иде. Күршеләр бу малайны кызганалар, тик якларга батырчылык итмиләр. Патыйга ярашырга тырышучылар исә Таҗига карата Патый шикелле кыланалар. Малайны кыйныйлар, шеметәләр, аңа нахак бәләләр ягалар иде. Шулай да авылдашларыннан кайберәүләр Салихка «Ник ул хәтле каһәрлисез малайны? Таҗи үз балаң бит», дип шелтәләп әйтеп тә карыйлар. Салих малайын кызгана, тик хатынына каршы сүз әйтә алмый. Аңа күршеләре сүзен генә җиткереп, малаена яңадан-яңа михнәтләр китерә иде. Зөһрә карчык буларның берсен дә күрмәскә тырыша. Килене белән сүзгә килсә, үзенең дә шундый хәлгә каласын ул яхшы аңлый иде. Ул Патыйга сиздермичә генә анагының күлмәген ямый, тимәләрен тагып бирә, ул югында аны сөя, иркәли. Таҗи, әбисенең үзен яратуын үги әнисе сизсә, икесенә дә яхшы булмаячагын аңлый, шуңа күрә әбисе янында сирәгрәк булырга тырыша. Аның иркәләвеннән уңайсызлана иде. Малай үсә төшкәч, йорттагы бөтен эшне аңа йөкли торган булдылар. Җәен-кышын ул өйгә су ташый, идән себерә, итек кымган чиз тарта, савыт-саба юа, хәтта Патый балалары артыннан да җыештыра иде. Бу җәбер кимсетүләргә Таҗи дәшми генә түзә килде. Бөтен кешеләрнең явыз һәм мәкерле икәнлекләренә, бары тик көчле кеше алдында гына баш июләренә елдан-ел ныграк ышана барды. Кешегә кеше дошман. Авыр кара эшне һәркем икенче берәүгә йөкләргә тырыша. Хәйләкәр, тапкыр кешеләр үзләренең дошманнарыннан үч ала. Хәер, дөньяда аның әбисе яки әтисе кебек яхшы кешеләр дә бар, тик алар аз, алар көчсез, чарасыз. Таҗи андый булмас. Ул үскәч бөтен кешедән, хәтта Патыйдан да явызрак, мәкерлерәк булыр. Беркемгә рәхим шәфкать күрсәтмәс. Бу кимлек хурлыкларның үчен кайтарыр. Ул үзенең бу карашын бик тырышып тормышка ашыра башлады. Яшьтәшләренең борынын сугып канатты, уйный торган уенчыкларын ватты, җимерде. Аның өстеннән Патыйга килеп зарланалар. Ә ул моның өчен үги малайын тагын тотып кыйный. Үсә төшкәч, Таҗи Патыйга баш бирми башлады. Шуннан соң инде үги ана ярдәмгә ирен чакырды. Таҗины тагы да усалландырып, аның сыртында көн саен каеш уйный торган булды. Кайсын куркытып, кайсын юмалап, үз тирәсенә ул бер төркем малай җыйды һәм алма чия, яшелчә бакчаларын таларга, нәүрәп, келәт басарга, вак-төяк нәрсә урларга, эшкә ярамаслык итеп әйберләрне ватарга җимерергә кереште. Хәзер инде Таҗига Патыйның да, Салихның да көче җитми иде. Авыл халкының ахырда бу хәлгә түземе бетте. Алар Салихны җыенга дәштереп, «Синең ул малаең теңкәбезне корытты инде. Син аны теләсәң нишләт, әммә күз алдыбыздан юк ит», диделәр. Таҗидан ничек котылырга белми йөргән Патый белән Салих бу хәлдән файдаланып, аны эшкә урнаштыруны сорап, Әстерханга баручы бер кешегә ияртеп җибәрделәр. Тик 2 айда узмады, Таҗи яңадан кайтып җитте. Аны тагы озаттылар, бу юлы Троицкига җибәрделәр. Ләкин Таҗи озакламый аннан да Мәүлә Колыга кайтып төште. Халык аның усаллыкларына ачынып, «Безнең Таҗи утта да янмас, суга да батмас», дип сөйләнде. Патый аны тыярлык чара таба алмагач, «Үксез бызау асрасаң, авызың борының май булыр. Үксез бала асрасаң,
авызың борының кан булыр, дип сөйләнде. Таҗиның әти-әниләре үз-үзләрен: менә солдатка гына алсыннар, акылга утыртырлар анда, дип юата башладылар. Әмма Таҗига чират җитмәде. Тирә-юнендәге кешеләргә курку салып, ул авылда кала бирде. Шуннан соң инде Миңлебайныкылар аны өйләндерергә булдылар. Өйләнгәч үзгәрер, муйнына камыт кигәч акыл керер, дип уйладылар. Шулай итеп, алар Таҗины өйләндерделәр. Әтисе аңа авылның бер читенә йорт салып бирде, сыер, ат, 2 баш сарык бирде. Таҗига акыллы, ягымлы, булдыклы хатын туры килде. Өйләнгәннән соң Таҗи бер кадәр басыла төште, ләкин бу узакка бармады. Ел ярымлап торганнан соң аның хатыны үлде, һәм Таҗи тагы да үз эшенә бикләнә төште. Озакламый ул бөтен мөлкәтен сатып, өен кадаклады да авылдан читкә чыгып китте. 5-6 ел югалып торганнан соң Таҗи бөтенләй икенче кеше булып кайтып керде. Хәзер аның сөйләшүе дә, фикер йөртүе дә ипле, төпле иде. Җилкәләре киңәя төшкән, адымы салмакланган, күзләре очкынланып янып тора иде. «Кайларда югалып йөрдең?» дигән сорауга Таҗи: «Мин җир астына төшеп, бәхет эзләүчеләр арасында булдым. Үзем дә шунда бәхет табарга тырышып карадым», дип җавап кайтара иде. «Ник кайттың соң?» дип сорагач: «Көн буе җир астында күмер казып, ачлы-туклы яшәп карале, түзәр хәлем калмады», дип җавап бирә иде. Авылдашлары тагы борчуга төшә башлаганнар иде дә, тик бу юлы куркулары бушка булды. Таҗи үз йортына урнашып, кечкенә генә җирендә эшләп көн итә башлады. Ул бөтен мир эшләренә катнашырга тырыша, байларга, куштаннарга, хәтта муллаларга каршы ачыктан-ачык сөйли иде. Берничә тапкыр ул авыл байгураларының кырын эшләрен дә фаш итте. Чабата үреп, чыпта сугып көн күрүче авыл ярлылары әкренләп аның тирәсенә туплана башладылар. Җыеннарда үзләре өчен файдалы карар чыгартырга тырышучы байлар һәм куштаннар белән Таҗи яклылар арасында әледән-әле бәрелешләр булып ала. Тавыш, шау-шу, ызгыш куба иде. Таҗи байларның күзләренә кылчык булып кадала. Аларның бик нык ачуларын китерә. Тик аны берни дә эшләтә алмыйлар. Бу аяклы бәләдән котылу өчен җай чыкканны көтәләр иде. Таҗи олыгаеп килсә дә, тол ир булып яши бирде. Шуңа күрә аңа Тол Таҗи дигән исем дә куштылар. Аның инде Миңлебайлар нәселеннән икәнен онытып та баралар иде бугай. Ләкин Таҗиның моңа бер дә исе китми, чөнки ул туганнары белән араны күптән үзгән иде. Өйләнгәннән соң ул атасы йортына бер тапкыр да аяк басмады. Патый белән очрашасы килмичә, әтисен җирләргә дә бармады. Патыйны ул иблис, убырлы карчык дип атый. Тегесе исә аңа карак, ристан дия иде. Зөһрә карчык кына оныгын әвәлгечә үк ярата, әммә Патыйдан куркып, Таҗига якын барырга кыймый иде. Вафа җыеннарда Таҗига явыз дошманын очраткан кебек карый. Сафа исә абыйсын әллә ни яратмый да, дошман да күрми. Ул ара-тирә аның белән очрашкалап тора, хәтта абыйсы янына кунакка да кергәли иде. Менә хәзер дә ул, солдат хезмәтеннән кайткач, мулла белән мәзингә кереп чыкканнан соң, Таҗи абыйсының хәлен белешә килде. «Исән Мәхмәт Сафа, котылып кайттыңмы?» дип каршы алды аны Таҗи. «Ходай Тәгалә коткарды менә, абый», диде Сафа. Чын күңелдән кул бирешеп күрештеләр. «Я, ничек, патша хәзрәтләре тәхетен эчке вә тышкы дошманнардан сакларга ант иттеңме?» диде Таҗи. «Итмичә нишлисең? Эчке дошманнарның кемнәр икәнен беләсеңме син?» «Кемнәр соң?» «Син дә мин, Мөхәммәт Әмин», диде Таҗи көлеп. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Дүртенче бүлек. Ирдәүкә. Көтү күптән кайткан инде. Тавыклар да куначаларында йоклыйлар, картлар да йокларга яткан, бары тик яшь киленнәр генә йокламаган, он илиләр, ипи изәләр. Күктә ай калка.
Авыл уртасына салынган бер йорт янындагы лапас эченнән җырлый-җырлый тукмак суккан тавышлар ишетелә. Кызлар киндер тукмаклыйлар. Кечкенә-кечкенә 4 каен тукмак лапас аратасына сүз бау белән асып куйган киндерне йомшарта. Салмак кына дөпелдәгән тукмак тавышлары картларны йокыга талдыра, яшьләр йөрәгендә тынгысыз дәрт кузгата. Менә гармун тавышы сыздырып яңгырады. Елга буендагы көндез кызлар су ташый торган сукмактан ашыкмый гына егетләр менгәне күренде. Менә алар урамга да чыктылар. Гармунчы уртада, ул башын бер якка кырын салып, тырышып гармун тарта. 2 егет җыр башлады. Урамнардан узган чакта капкаң булсын кагарга. Әгәр картлар чыгармаса, чык тәрәзә ябырга. Җырга кушылып, чыелдатып сызгырып та җибәрәләр. Төркем үсә бара. Яңадан яңа егетләр, яшь үсмерләр килеп кушыла, тавыш көчәя. Мәчет белән мулла йорты турысына җиткәч, егетләр тынып калдылар. Тавышлар беразга басылып торды һәм ул турыдан узгач, яңадан көчәеп яңгырый башлады. Егетләр төркеме тар тыкрыкка борылды да, арткы стенасы урам ягына караган салам түбәле лапас турысына җитеп туктап калды. Лапаста стенаның теге ягында кызлар эшли. Егетләрне чакырган кебек тукмаклар ешрак дөпелди. Кызларның нәфис куллары тырышыбрак эшли башладылар. Гармун һәм җыр тавышлары катырак яңгырады. Тәрәзәңне ачып куеп, кемгә күлмәк кисәсең? Кашың кара, буең зифа, кем бәхтенә үсәсең? Пыяла муенса бөртекләре чылтырашкан сыман тавыш белән җавап җыры ишетелде. Ишегеңнең киләсен элә белмиләсең. Картлар ятмый, ястү җитми, бигрәк иртә киләсең. Каршы җавап кайтарганга егетләр сөенештеләр. Җыр, гармун тавышы туктады. Егетләрнең кайберләре тәмәке төрергә кереште, кайберләре такта ярыгы аша кызларга сүз куша башладылар. Исәннәрмесез, кызлар? Кискән киссәләр дә исән. Егетләр көлешеп алдылар. Телегезгә бик салынмагыз, Йосыф абзый йокламаган әле, дип кычкырдылар тегеннән. Нишли ул? Тире иләп күн ишли. Бәлки иләк белән су ташый торгандыр? Егетләрнең берсе сүзне бүлеп. Йосыф абзый кем ул безгә? Чыксын әйтеребез үзенә. Без карга түгел, чебешләрегезне алып китмәбез, диярбез. Ботыбыздан асып куймас ич безне, диде. Эй, куян йөрәк, мактанган була тагын. Йосыф абзый чыкса, иң элек син элдертерсең әле. Көлешә башладылар. Егетләр шаярышып, такта яргыннан салам суздылар. Мәфтуха, мә тот. Сабира, кил әле. Галимә, кунарга кайчан чакырасың? Кызлар ярыкка су, тузан сиптеләр. Җыр, гармун тавышлары бозылды. Тукмаклар да салмак дөпелдәми башлады. Алар үсмер кызлар кулына күчте. Ике якта тонык ай яктысында бер-берен күзли башлады. Кызлар кинәт стенадан читкә тайпылыштылар. Көтмәгәндә тыкрык ягындагы кичкенә капка ачылып, өстенә озын җилән, аягына киез итек, кашларына чаклы батырып йонлач бүрек кигән бер кеше килеп чыкты. Кулына зур гына күсәк тоткан. Егетләр тиз генә як-якка сибелештеләр. Күсәк күтәреп чыккан әлеге кеше егетләрне әллә ни ерак кумады. Рәип кенә ашыкмыйча, салмак кына атлап, лапаска таба кире кайтып килгәндә, сукмак буена үскән биек әрекмән арасыннан берәү аның күсәген эләктереп алды. Күсәкле кеше туктады. Егет әрекмән арасыннан чыкты. Икесе дә бер-берсен танып, сүзсез генә ук шикелле очлы күз карашлары белән карашып тора башладылар. Якын тирәгә пыскан егетләр ни булыр икән дип тыннарын кысып көттеләр. Күсәкле кеше шунда көтмәгәндә. Исәнме, Сафа абый, диде. Әрекмән арасыннан чыккан егет Сафа да. Кара, нинди үскәнсең, бөтенләй зур кыз булгансың, дип куйды. Кыз күсәкне аның кулында калдырып, капкага таба китте. Туктале, Саҗидә, сүзем бар. Саҗидә туктамады. Икенче вакыт, Сафа абый, дип капкадан кирип китте. Егетләр пыскан җирләреннән чыгып, яңадан элекке урынга җыелдылар. Мин аны Йосыф абзый дип торам, ә ул Саҗидә мәлгун икән. Тәмам кытны алды шайтан кыз. Кыз түгел, егет ул Саҗидә, чын ирдәүкә. Һәммә егетнең кытын алган Саҗидә Йосыф картның төпчек кызы иде. Йосыф карт авылдашлары арасында үзенә аерылып торган бер кеше иде. Ул ел сайын ашлыкны күп чәчә, ашыкмый гына эшли, чәчүгә иң соңгы кеше булып чыга һәм чәчүне иң соңга калып бетерә иде. Уракны тиз ура, ләкин көлтәләре бик озак җыелмый ята.
Басуда көзге яңгырга калган көлтәләр булса, булар Йосыфныкы дип тәгаен әйтергә мөмкин иде. Урылмыйча ятып, терлекләр таптап бетергән ашлык та аныкы була иде. Кызлары үсә төшкәч инде, Йосыфның басудагы көлтәләре үреп ятмый башлады. Шулай да ул һаман да әкрен кыймылдый, бөтен эштә дә башкалардан артта кала. Моның үзенә күрә зыяны да була, тик Йосыф карт артык хафаланмый. Ходай мәрхәмәтеннән ташламас әле, дип кенә әйтә. Һәм чыннан да, аның теләге кабул була кебек. Ул берәүгә дә бурычка керми, булганын бәрәкәтләп кенә тота һәм кышны таза гына чыгып, икмәген яңага чаклы җиткерә иде. Йосыфның калын иреннәре әледән-әле ярылгалап тора. Җәй көне ул ирененә кагаз яисә яфрак ябыштырып йөри. Авыр сөякле, гаҗәеп кире беткән Йосыфның холкы яман булса да, ул үзе бик гадел иде. Аның очраган бер кеше белән теләсә кайчан сөйләшеп, гәпләшеп торырга яратуын да яхшы беләләр. Йосыфның атлары да әкрен кыймылдаулары белән хуҗасына охшаганнар. Каршыга кеше очраганда сәламләп тавыш бирү белән атлар шундук туктап калалар. Әгәр карт көн буе сөйләшеп торса, атлар да көн буе басып торырлар иде. Әйтерсең, аларның ашыйсылары да, эчәселәре дә килми. Чебен-черки, кигәвен тешләгәнгә дә исләре китмичә, сәгатьләр буе селкенмичә тик торалар. Аллага тапшырдык дигән сүзне ишеткәч инде, алар шиңгергәнне дә, сукканны да көтмичә кузгалып китәләр. Кайвакыт Йосыф үзе өйдә калып, эшкә кызлары гына барганда да, бу тискәре хайваннар ирләр сәлам биргәнне ишетүгә шып туктыйлар һәм Аллага тапшырдык дип кычкырмый торып, урыннарыннан кузгалмыйлар иде. Бу хәл Йосыфның кызларын шактый кыен хәлдә калдыра. Әгәр каршы очраучы кеше атларның гадәтен белеп, әлеге сүзне әйтмәсә, кызлар аларны урыннарыннан кузгата алмыйча елар дәрәҗәгә җитәләр иде. Йосыфның беренче кызы үсеп җиткәч, йортка яучылар килә башлады. Ләкин Йосыф кызын кияүгә бирергә теләмичә төрле сәбәпләр таба торды. Алай бик тиз биреп җибәрергә тавык чебеше түгел лә ул, дип җавап кайтара иде ул. Икенче кызына яучылар килгәч тә, Йосыф аны апасыннан узып кияүгә бирергә теләмәде. Шулай итеп, аның өлкән кызлары картая, ә кечеләре үсә торды. Аннары инде алар йортына яучылар да килмәс булдылар. Өлкән кызының битенә җыерчыклар чыга башлады. Аның яшьтәшләре инде күптән бала-чага үстереп, әби булырга җыеналар иде. Кыз инде тормышка чыгып, бәхет табудан өметен өзде, иннек кершән ягынмый башлады. Йөрәгендә дәрт сүнде. Аның сеңелләре дә картаеп барганлыкларын сизәләр. Тик бер дә үзләрен сазаган кыз дип танырга теләмиләр. Безнең Дәү апа да кияүгә чыкмаган әле дип, алар үзләренең яшь икәнлекләрен күрсәтергә тырышалар һәм бөтен бәхетсезлекнең башы Дәү апабызда дип, аның йөрәк ярасына кагылалар иде. Кызлар, миңа 17 генә тулды әле. Минем апаның яше 20-дән аз гына арткан, дип, бер-берсен яшәртергә тырышалар иде. Шуңа күрә дә Сафа, Йосыф кызларының иң кечесе Саҗидәне очраткач, сыклануын яшерә алмыйча: «Бөтенләй зур кыз булгансың», дип әйтеп куйды. Әйе шул, Йосыфның 6нчы кызы да үсеп буйга җиткән иде инде. Йосыф картның кызлары турында сүз чыкканда, һәр кеше аларны Йосыф чибиләре дип кенә атый. Әммә көлеп әйтелә торган бу кушаматны Саҗидәгә карата әйтергә беркемнең дә теле бармый иде. Аны бөтен кеше башка кызлардан аерып куя. Аның Ирдәүкә дигән үз кушаматы бар. Әгәр Йосыф карт хасталабрак торса яки вакыты булмаса, ирләр хәленнән генә килердәй эшләрне Саҗидә эшли. Ул җир сөрә, иген чәчә, печән чаба, арбага көлтә тии, шундый оста итеп белеп тии. Олау авысада көлтәләре чәчелеп таралып китми, аларны яңадан тезеп саласы булмый. Ул кибән дә куя, әвендә ашлык та киптерә, тә итмичә, аркасына 5 потлы капчыкларны күтәреп ташый. Аның өчен 2 арбага 2 ат җигеп урманга бару, атларны тимерчегә илтеп дагалатып кайту, чалгы кайрау яки урак төшәүдә гаҗәп эш түгел. Саҗидә телгә үткән сүзгә аптырап тормый. Берәрсе аның ирләр эш эшләвен күреп, «Әй, чүпрәк баш» дип көлсә, Саҗидә аптырап калмый. Синең шикелле тузан арасындагы таш бертеге булганчы, чүпрәк баш булу яхшырак дип, тегенең авызын каплый иде. Сүгенү сүзенә каршы да Саҗидә уйлап та тормастан шундыйрак сүз белән җавап кайтара иде. Әгәр кызның җиккән аты гадәтенчә туктап кузгалырга теләмәсә, Саҗидә монда да югалып калмый. Арбага торып баса да, сызгырып дилбәгәне болгап торып,
атның сыртына китереп суга һәм «Аллага тапшырдык!» дип кычкырып җибәрә. Ат дәррәү кузгалып чабып китә. Саҗидә рәхәтләнеп шаркылдап көлә. Хатын-кыз эшенә дә бик уңган, бик булган кыз Саҗидә. Өй эчендәге эшләргә дә, хуҗалык эшләренә дә, тегү-чигү эшенә дә кулы ябышып тора аның. Әйтәсе дә юк, шымырт кара күз, өскә кайтарылып торган керфекләр, озын толым, зифа буй, алсу ирен, тезелеп торган ап-пак тешләр сирәк кызларда гына очрый. Саҗидәдә әнә шул сыйфатларның барысы да бар. Өстәвенә тагы шаян холкы, яңгыравыклы тавышы, гомергә күңелгә кереп кала торган сөйкемле матур күз карашы. Егетләр аның тирәсендә бөтерелеп йөриләр. Әмма ул аларның берсен дә өметләндерми, үзе тирәсендә әрсезләнеп йөри башлаган андый егетне «Беләм мин сине, юкка вакыт әрәм итеп йөрисең. Синең ишеләрне без бик тиз бөгеп салабыз», дип шундук суындыра. Егетләр шүрләп кире чигәргә мәҗбүр булалар. Саҗидә аулак өйләрдә утырырга ярата. Анда ул җырлый, бии, гармон уйный, төрле мәзәкләр сөйли. Шунда егетләр дә булса, аларны көлкегә калдырыр өчен ул инде бер кызык уйлап чыгармый калмый. Шуңа күрә күп кеше иченнән бусы да апалары кебек сулып әрәм булыр микән дип уйлый иде. Саҗидәнең дус кызлары үзеннән «Син дә әтиең сүзенә карап, чиби булып калырсың микән?» дигәч, ул мәгънәле генә итеп көлемсерәп куя да «Карарбыз әле» дип кенә җавап кайтара. Бу хәл Патыйның һәм Йосыф картның балалары кечерәк чакта булган иде. Бер вакыт Йосыф хатыны Сылу белән Патый ефәк белән чигелгән намазлык өстенә янәшә тезләнеп намаз укырга керештеләр. Шунда икесе бер үк вакытта намазлыктан торган чакта алар кәҗәләр сүзешкән шикелле маңгайга маңгай бәрелешеп алдылар да каты итеп кул кысыштылар. Өченче бер хатын аларның кулын аерды. Бер-беренә берәр басма җеп бүләк итештеләр һәм шулай итеп алар ахирәтләр булып киттеләр. Ул заманда хатыннар әле Патыйдан өркеп тормыйлар, аның белән дуслашырга омтылмыйлар. Патый үзе дус иш эзли иде, Сылу исә кыз балалар үстерә. Аңа Патый шикелле мәкерле, явыз хатыннар тирәсендә саграк булырга кирәк иде. Шуңа күрә икесе дә ара якынайтуны хуп күреп, ахирәткә чаклы дус булырга кул бирештеләр. Йола буенча ахирәт дуслар һәр вакыт бер-беренә ярдәм итешергә, кайгы-шатлыкларын уртаклашырга, бәла-казадан коткарышырга тиешләр. Бер-береңгә әшәкелек эшләү түгел, берәрсе турында гайбәт сатучылар арасында булырга да ярамый аларга. Вакытында Патый бу дуслыктан бик яхшы файдаланды. Сылуга килгәндә исә ул аннан әллә ни зур файда күрмәде. Тик Патыйның гына аның гаиләсенә бернинди әшәкелеге тимәде. Тора бара инде Патый Сылуны бөтенләй кирәксенмәс дәрәҗәгә җитте. Аңа бернинди ярдәм күрсәтми башлады. Әгәр Сылу Патый белән түгел, Иблисның үзе белән дуслык беркетсә дә, аның йортына яучылар килмәс иде. Моның сәбәбе Йосыф картның чамасыз үз сүзлеге, кирлегендә иде. Хәзер инде алар бер-берен гадәт буенча гына ахирәт дуслар дип йөришәләр иде. Патый Вафаны өйләндерү уена килгәч, вөҗдан паклыгы өчен генә улыннан «Йосыф кызын яучыласак ни диярсең соң?» дип сорады. «Үземнән 10 яшькә олы хатын белән нишлим мин? Ул тискәре карт барыбер мин теләгән кызын бирмәс», диде Вафа. Шуннан соң инде Патый үз өстеннән бурыч төшкән дип санады һәм бу турыда бүтән сүз кузгатмады. Әгәр авылда фәлән егет өйләнергә җыена икән дигән сүз ишетелсә, кызлы йортларда ыгы-зыгы башлана. Бигрәк тә Йосыф карт йортында тынычлык бетә иде. Бу юлы да Сафа кайткан дигән хәбәр ишетелгәч, Йосыф картның өлкән кызлары үзләренең картаеп барулары белән һич килешергә теләмичә, татлы хыял, өметкә бирелеп, үзара пышын-пышын сөйләшә башладылар. Төрле сәбәп тапкан булып, Миңлебайларга килгәләделәр. Хәтта Сылу үзе дә ахирәтенең шатлыгын уртаклаша килеп, аның белән бер самавар чәй эчеп китте. Бу юлы инде Патый Сафага Йосыф кызларының берәрсен әдәп йөзеннән дә әйтеп карамады. Сафа су эчертергә алып төшкән атын җитәкләп, әкрен генә сукмактан менеп килә иде. «Сафа абый!» дип эндәшкән тавыш ишетелде. Биек булып үскән бәрәңге сабакларын аралап, буразна арасыннан аңа таба җирән чәче өстеннән кайышланып беткән түбәтәй кигән, зәңгәр күлмәкле, сипкелле бер малай килә иде. Сафа туктады. «Сине 2 көн каравыллап йөрим инде. Үзеңне генә туры китерергә», диде малай Сафага якынлашып. Сафа малайның үзен болай тотышына бер дә гаҗәпләнмәде.
ул аның егетләр һәм кызларның ышанычлы бер кешесе икәнен, бу малай аркылы бер-беренә хат хәбәр йөрткәнлекләрен белә иде. Малай башындагы түбәтәен ипләп кенә салды да, аннан бөгәрләнеп беткән берничә хат алып Сафага бирде. Бусы Аксак Сәләхи кызы Мәфтуха ападан. Ул сәлам тапшырырга кушты. Бусы зуррагы Йосыф карт кызы Кәримәдән. Ә менә кызыл кара белән язганын Сәлимә апа бирде. Сафа хатларны алып чалбар кесәсенә тыкты. Кара ләнекәш, кызларга дигән хатны кемнән яздыралар хәзер? Сакау Галим яза. Миңа да язып бирмәс микән матурак итеп? Ник язмасын, язар. Аның әзер хаты да бар, бик матур, бизәкләр төшергән, тик бәясе бик кыйбат. Күпме сорыйсың? 15 күкәй. Сафа кесәсеннән янчыгын чыгарып, 10 тиен көмеш алды да малайга сузды. Күкәй бирә алмыйм, менә шушы акчаны алсын. Ә бусы үзеңә дип, малайның кулына бакыр акча да тоттырды. Малай акчаны учлап, җиңе белән борынын сөртеп алды да, «Ә хатны кемгә бирим соң?» дип сорады. Йосыф кызы Саҗидәгә. Малай каушап китте. Саҗидә егетләр биргән хатны алмый, ачулана, бүләкләрен дә кире кайтара. Ачуланмас, минекен алыр. Ай-һай, алыр микән? Ярый алайса, дип малай икеләнә генә риза булды. Шуннан соң йөгереп китеп барды. Сафа атын җитәкләп өйләренә таба китте. Сакау Галим кызларга яза торган хатларын «Күктәге йолдызым, судагы кондызым, алтын бармагым, көмеш тырнагым» дип гел бер төрле итеп яза. Хатта җыр никадәр күбрәк һәм бизәкләре чуаррак булса, бәһасе дә шул кадәр кыйммәтрәк була. Сафа укый яза белми, ул кызлар хатының ниндирәк эчтәлекле булуын белә, шуңа күрә берәрсенә биреп укытуны кирәк санамый. Ул хат җибәрүчеләрнең үзләрен генә күз алдына китереп уйлый иде. Йосыф кызы Кәримә аның күптәнге танышы иде инде. Сафаның аны күп тапкырлар кочып сөйгәне бар, кызның шәч исендә хәтерли әле. Элегрәк Кәримә авылда матур кызлардан санала иде. Хәзер инде ул сулып, ямсезләнеп калган. Шуңа күрә егетнең элекке мөнәсәбәтләрне яңартырга бер дә исәбе юк иде. Сәлимә әле 5 ел элек кенә үсмер бер кыз иде. Хәзер инде ул саргылт чәчле, сипкелле, бүкән шикелле юан бер кызга әйләнгәндер. Юк, Сафага бер дә ошамый ул кыз. Сафа солдатка киткәндә, Мәфтухага булса 13-14 яшь булгандыр. Чибәр кыз булыр төсле иде. Әгәр егет бер көнне Саҗидәне очратмаса, аның йылтырап торган шымырт кара күзләрен күрмәсә, ул шәт Мәфтуханың хатына каршы хат белән җавап биргән булыр иде. Ә менә хәзер күңелендә аның бер Саҗидә генә иде. Уракка чыгар алдыннан кыр эшләре башланганчы авылда кыз сорап яучы җибәрү гадәте юк, чөнки ул вакытта кыз сораучыларга җавап бер генә: «Кыш буе асрап чык та, эш өстендә кешегә биреп җибәримме? Алла боерса, көз көне уйлашырбыз», дигән җавап кына була иде. Патый да, Вафа да, Сафа да ашаганда икәү яхшы, эшләгәндә өчәү яхшы дигән мәкальнең әнә шул вакытка карата әйтелгәнен бик яхшы беләләр иде. Шуңа күрә Миңлебайлар йортында берәү дә Сафаны өйләндерү турында сүз кузгатмады. Һәр кайсының үз планы, үзенең күз алдында тоткан кызы бар иде. Тик вакыты җиткәнче берсе дә үз планын чыгарып салмады. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Бишенче бүлек. Шайтан сандугачы. Менә җыен атнасы да килеп җитте. Хатын-кыз өйләрне җыештыра, стена өйдән сәкеләрне юа, мичләрне агарта, мунчаларны җыештыра башлады. Аннары кешлеккә киемнәр әзерләргә керештеләр. Берәүләр яңа алъяпкыч тектеләр, яңа яулык сатып алдылар, ак ыек, киелмәгән өр-яңа чабата булдырдылар. Остабикәгә эш эшләп алган пыяла муенса һәм таш мәрҗәннәрдән беләзек, муенсалар ясадылар, зур калфакларга энҗе һәм көмеш тәңкәләр тезделәр, бизәкле чуклар тактылар. Яңа кием юнәтә алмаучылар иске киемнәрен рәтләделәр. Хәтта карчыклар да иске мыскыларын кабат кулдан үткәрделәр.
һәр өйдә бал әчеттеләр. Мулла белән мәзингә бурычлы кешеләрнең исемлеге тагы да артты. Гыймадиның үзенә бурыч тиешле кешеләрнең исемен билгели торган таягында да яңа тамгалар күбәйде. Иртәгә җыен бәйрәме башланасы дигән көнне инде бөтен әзерлек җиренә җиткерелгән. Өй эчләре бизәкле ашъяулык, чүпләмле сөлгеләр белән бизәлгән. Йорт хуҗалары, кунак төшем, дус иш, туган-тумача килешкә дип затлы киемнәрен киеп куйганнар иде. Басудан көтү кайтып, мал тояклары астыннан тузан болыты күтәрелеп калган чакларда күрше авыллардан кунаклар килә башлады. Капка төпләренә әледән-әле җигүле атлар килеп туктый торды. Каршы чыгып алучы булмаса, кунаклар гадәттәгечә кычкырып сәлам бирделәр. Шуннан соң инде капкадан хуҗалар йөгереп чыга, ә кунаклар ашыкмый гына арбадан төшә. «Җыеннар котлы булсын! Исән-сау гына яшисеңме, кода?» – ди. Эш эшләп катып беткән кулларын чын күңелләреннән кысышып күрешәләр. Бизәкле капка биек койма эчендәге такта түбәле йортларга тарантаска парат җигеп, зур сандык белән күчтәнәчләр салган кунаклар киләләр. Хатын-кызларының өстендә төлке эшле укалы камзул, башларында камчат бүрек, аякларында бизәкле сәхтиян читек. Ирләре көн эссе булуга да карамастан, өсләренә кара постау тышлы бүре тун кигәннәр. Билләрен яшел, зәңгәр яисә кызыл билбау белән буганнар. Тәбәнәк кенә читән тоткан салам түбәле өйләргә исә буяусыз дуга, сүз дилбегә, юкә эшлияле, гади арбага җигелгән атлар гына килә. Бөтен бүләк күчтәнәчләрен кечкенә бер төенчеккә тинәп, төз өсләренә куйганнар. Хатын-кызларының өстендә киелгән ситсы күлмәк белән сырган бишмәт, башларында искерә башлаган калфак, аякларында тула ыек белән агач башмак. Ирләренең өстендә тула чикмән, башларында каешланып беткән бүрек, аякларында кунычы йыртылгалаган кызыл читек белән агач башмак. Кайсы берсе өстендәге киеме белән җигеп килгән атын да бәйрәмгә дип күршесеннән генә сорап торган була. Иртән таң ату белән кунаклар парлашып мунчага китәләр. Мунчадан чыгуга инде аларны табында кайнар коймак көтеп тора. Тирләрен чигүле сөлге белән сөртә-сөртә бик озаклап тәмләп чәй эчәләр. Чәй эчеп туйгач, ирләре өйдән чыгып китәләр. Урам киенгән, бизәнгән халык белән тулган. Читтән килгән бер сәүдәгәр карт өянке агачы төбендә чатыр кибет ачып җибәргән. Кытай, әрбәт чикләүкләре, кара кузак, кызыл билле прәннек, йөзем, бизәкле кагазгә төргән, җилем кебек ябыша торган һәм таш кебек каты конфетларның исәбе-хисабы юк. Бу тансык күчтәнәчләрне малайлар күкәйгә алмаштырып алалар. Кызлар авызларына конфет, прәннек тутырып, үз юллары белән йөгереп китеп баралар. Малайлар чикләүк сатып алалар да, шуны бергә өеп, акча чиеп уйнарга керешәләр. Егетләр дә конфет, прәннек алалар. Акчасы булганы унысын 3 тиеннән папирос һәм тәмәке дә сатып ала. Аннан кесәләренә күчтәнәч тутырып, инеш буена төшеп китәләр. Койма буйларында төркем-төркем кыз-кыркын җыелышып тора. Алар конфет, прәннек алырга кечкенә кызларны җибәрәләр. Һәм тегеләр әйләнеп килгәч, тыкрыклардан гына инеш буена төшәләр. Һәр йортта мичтә итле бәлешләр, казаннарда йылкы, сарык ите пешә. Хатыннар аяк астында зур агач кашык белән аш өстендәге күбекне идәнгә алып ташлаганны көтеп, мәчеләр бутала. Мулла белән мәзин авыл үзәгендәге бай йортларда кунак булып йөриләр. Әкрәм карый белән мәзиннең өлкән улы да Мәүлә кылының югары очындагы ярлы йортларда шул ук эш белән мәшгульләр. Шәмси мулланың 16 яшьлек улы Казан мәдрәсәсе шәкерте Барый Мәхтүм белән мәзиннең икенче улы түбән очтагы урамнарда йөриләр. Шулай итеп, авыл эшкә бүленеп, Коръән укучылар һәм садака җыючылар белән тиешенчә тәэмин ителгән. Мичтәге бәлешләрнең йөзе килеп, Казандагы ашлар пешкәннән соң, төрле төстәге ситсы кисәкләреннән тегелгән кырама тышлы сырган көрпәләр, тирән таш табаклар, зур агач чүмечләр йорттан йортка күчеп йөри башлый. Мулла, мәзин һәм аларны алмаштыручылар чират буенча һәр йортка ашка керә торалар. Алар тиз генә Коръән сүрәсен укып, йорт хуҗасы белән кунаклардан садака алалар да, ит, аш, бәлеш ашарга керешәләр. Йорт хуҗасы: «Башка сыебыз юк инде, гаеп итмәгез, кадерле кунаклар» дигәннән соң, алар кулларын күтәреп дуга кылалар да, сый-хөрмәт өчен рәхмәт әйтеп, икенче йортка китәләр. Анда да шул ук хәл кабатлана, тик аермасы бер генә:
Соңрак кергән йортларда садакага дип мич сырына куйган бакыракчалар кулны пешерерлек дәрәҗәдә кызып җиткән була. Мулла белән кунак ирләр өйдән чыгып киткәч, анда хатын-кыз җыела. Хәзер инде остабикә белән мәзин хатынына Коръән укып, садака алырга, ит, бәлеш ашарга чират җитә. Баскыч төбендә аларны ат көтеп тора. Ирләре шикелле алар да, кесәләрен, корсакларын тутырып, өйләренә төнләгенә кайтып керәләр. Аннары тагы йорттан йортка йөри башлыйлар. Мулла, мәзин һәм картларның җыены әнә шулай дәвам итә. Җыен көннәрендә мулла мәзин өйләрендә аш пешерелми, хәтта самавар да куелмый. Балалар сөт катык, асрау һәм хезмәтчеләр каткан ипи белән ризыкланып торалар. Исәпсез күп ашалган аш сый, эссе итеп ягылган крестьян йортларындагы бөркүлек һәм йокысыз узган төннәр бәлеш ашаучыларның сәламәтлеге белән кәефенә дә тәэсир итми калмый. Аларның күзләре туна, йөзләре каралып, җир төсенә керә. Үзләре ачулы, юктан гына да кабынып китә торган булалар. Көн саен үсә барган янчык-янчык бакыр акчагына аларга саваплы эш башкаруларында зур бер юаныч була иде. Авылның барлык яшьләре җыенның икенче көнен инеш буенда каршыладылар. Анда гармун тавышлары яңгырап тора иде. Менә өздереп уйнаган гармунга бии дә башладылар. Бөтен су буе бәйрәмчә киенгән яшьләр белән тулган. Бу шаушылы төркемнән бер читтәрәк кызлар кубыз уйный. Чалт аяз күктән рәхимсез рәвештә кояш кыздыра. Кешеләр шаушуыннан куркып, чәчәкләр үскән түңгәкле болыннан тәкәрлекләр күтәрелеп очып китәләр. Тирә-якта төрле кисәкләрдән ялгап теккән корама юрган төсле яшел басулар җәелеп ята. Кәнфит прәннек белән сату итү эше дә кызу бара. Әнә инешнең аргы ягында күрше авыл егетләре күренде. Җырчылар урыннарыннан кузгалдылар, алар артыннан башкалар да кузгалышып, култыксасыз күпергә таба киттеләр. Шаулаша-шаулаша җырлый бии, сызгыра-сызгыра киң генә иңкүлеккә җыелдылар. Күрше авыл егетләре шунда атларын тугарып, арба тәртәләрен күтәртеп куеп, атларын шуңа бәйләделәр дә шаугыр килеп бәйрәм иткән яшьләр төркеменә кушылдылар. Ул арада ерак авыллардан да халык һаман килә торды. Яшьләр җыены кызып бара иде. Төрле авыллардан җыелган егетләр, кызлар бик тиз буталышып, төркем-төркем булып болынга тулдылар. Туклалып торган җыр, уен-көлке яңадан башланып китте. Миңлебай Сафасы да шундый бер төркемгә килеп кушылды. Башында кара чуклы кызыл түбәтәй, өстендә әнисе бызып үзгәрткән кара тужурка, аягында солдат итеге, кара чалбарының балакларын итек кунычы эченә җыеп тыккан. Ияк яңакларын чип-чиста итеп кырган, мыек очларын өскә таба бөтереп җибәргән иде. Ул килүгә: «Яле солдат, осталыгыңны күрсәт. Патша итеге яхшы типтерә микән? Әйдә күрсәт, биюеңне онытып бетермәдеңме?» дигән тавышлар яңгырады. Кайсыдыр аны беләгеннән тотып, түгәрәк эченә таба төрткәләргә тотынды. Чигенешеп юл бирделәр. Шулай итеп Сафа яшьләр төркеме уртасына килеп эләкте. Гармунчы сыздырып бию-кию уйнап җибәрде. Сафа бер кулына кызыл яулык тотып, икенче кулы белән биеренә таянды да шап-шып җиргә типкәләп биеп китте. Ул әле шап иттереп, учын-учка сугып ала, әле чырылдатып сызгырып җибәрә, әле чүгеп куя. Тамаша кылучылар ки уңаена аяк тибеп, җилкәләрен сикерткәләп тора башладылар. Шул вакыт яшьләр төркеменнән түгәрәк уртасына бер кыз йөгереп чыкты. Шундук аны танып талдылар. Менә бусы шәп, маладес, шулай кирәк Саҗидә, диештеләр. Бию яңадан кызып китте. Тамаша кылучылар биючеләрне күз чите белән генә булса да күрик дип, аяк очларына күтәрелделәр, алга таба кысылыштылар. Сафа белән Саҗидә бии-бии тәмам кызып җиттеләр. Аларның бер дә арыр чамалары юк шикелле иде. Иң элек гармунчы биреште. Хәлдән таеп гармунын җиргә куйды. Сафа белән Саҗидә җитәкләшеп тыгыз төркем эченә кереп киттеләр. Түгәрәк уртасыннан чыккач, так каравыл уенын уйнаучыларга кушылып, беренче пар булып бастылар. Менә аларга да чират җитте. Кулларын ычкындырып, икесе ике якка йөгерде. Каравылчы зәңгәр күлмәкле, сипкелле битле ямьсез генә бер егет иде. Ул Саҗидә артыннан йөгерде. Теләмәгән кешесенә тоттырамысың инде, Саҗидә? Эзен буташтырып барган хәйләкәр төлке шикелле, ул егетне якын ук китерә дә, теге тотам дигәндә генә ялт итеп читкә тайпылайды. Егет аны тота алудан өмет өзеп, кул селтәде дә Сафаны куа китте.
Ләкин анысы да бирешмәде. Ахыр чиктә Сафа белән Саҗидә яңадан икәү бергә бастылар. Шулай берничә тапкыр кабатланды. Аннары җитәкләшеп бер читкә ял итәргә киттеләр. Икесе дә ашыкмыйча әкрен генә сөйләшә-сөйләшә атладылар. Каршы очраган кызлар шаяртып Саҗидәгә: «Әһә, син дә каптыңмы?» – диештеләр. Егетләр исә Сафадан көнләшүләрен яшерә алмыйча: «Шәп кызны эләктергәнсең, Сафа дус, ныграк тот, ычкынмасын. Чәчләрегез чәчкә бәйләнсен», – диештеләр. Сафа белән Саҗидә шулай икәү йөри торгач, кич тә якынлашты. Уеннарның кызган чагы, болын өсте яшьләр белән кайнап тора. Акча чиеп уйнаучыларның бөтен игътибары һавага чиеп җибәргән акчада. Берәүләрнең шатлыктан йөзе балкып китә, икенче берәүләренең отучыдан көнләшеп чырайлары бозыла. Кинәт шунда: «Егетләр, мулла килә, таралышыгыз!» дигән тавыш ишетелде. Һәммәсе сискәнеп киттеләр. Җыр тынды. Уенчылар җан-фәрманга чабышып качарга керештеләр. Башына ак чалма ураган, өстенә яшел чапан кигән, кулына озын таяк тоткан Шәмси мулла мәзинне ияртеп, уенчылар бакыр акчаларын калдырып качкан төшкә таба китте. Бер читтәрәк гармунчы егет утырып тора иде. Ул әле һаман да озак утырып уеган аякларын яза алмый. Шәмси мулла бөтен ачуы белән гармунчыга ябырылды. «Ах, шайтан сандугачы!» – дип таягы белән кизәнеп, гармунга китереп сукты. Егетнең коты очты, аның өчен гармуны җаныннан да кадерлерәк иде. Ул гармунына ябышып, аны котырынган мулладан саклап калырга тырышты. Мулла икенче тапкыр кизәнүгә таяк егетнең иңбашын яндырып алды. Шуннан соң егет сикереп торды да аксый-аксый йөгерергә кереште. Мулла дулап тузынып, гармунны тукмады да таякның тимерле очы белән эләктереп алып читкә ыргытты. Гармун тәгәрәп китте дә дөп итеп ташка барып бәрелде. Шәмси мулла әкияттәге Сәйд Баттал шикелле тирә юнендәге халыкка усал бер күз карашын йөртеп алды да ашыга-ашыга тарантасына барып утырды һәм яңадан Коръән укырга, мич сырында кызып яткан бакыр акчаларны җыярга, бәлеш ашарга китте. Сафа белән Саҗидә сөйләшеп туеп, яңадан болынга кайтканда мулланың тарантасы күперне чыгып, тузанлы юлдан авылга таба китеп бара иде инде. Болын тагын яшьләр белән тулды. Уенчылар акчаларын җыярга керештеләр, сатучылар чатырларын җыйдылар, күрше авыл егетләре атларын җигә башладылар. Гармунчы исә гармун калдыкларын кочагына җыеп тоткан килеш, мулланы каргый-каргый сүгенеп тора иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Алтынчы бүлек. Худайның мәрхәмәте зур булса да, хатын туендыра. Мөбин ахунның икенче улы Әкрәм карый Шәмси мулланың бер туган энесе Бохарада 5-6 ел укып авылга кайтканда, Шәмси инде мулла булган, Әсма бөтен нәрсәне үз кулына алган иде. Бу вакытта аларның әниләре дә үлгән иде. Әкрәм карый озын буйлы, таза гәүдәле, аңгырарак, бер катлырак кеше. Ул мактанырга, берәр төрле уйдырма сөйләргә шул хәтле ярата, үзе сөйләгәннәргә ахыр чиктә үзе дә ышана башлый. Кечкенә чагында ук ул ялкау, иркә һәм тискәре бер малай иде. Үсә төшкәч тә әллә ни үзгәрмәде. Теле белән кылны кырыкка ярырдай булып сөйләнсә дә, эшкә килгәндә утын агачында урталай яра алмый. 13 яшьлек ятим малай абыйсы ярдәменә, аннан да бигрәк Әсмә җиңгәсенең рәхим шәфкатенә таянып яши иде. Әкрәм карый Бохарадан укып кайткач, аңа якындагы бер авылга мулла булырга тәкъдим иттеләр. Ләкин Әсмә моңа бөтенләй каршы төште. Атаклы Мөбин ахун улына кечкенә генә ярлы бер авылда мулла булу лаек эш түгел, дип Шәмсине дә үз фикеренә кушылдырганчы тукый торды. Әкрәм карый бу карарга каршы килмәде. Аннары аңа бер зур бай авылдагы мәзин урынын тәкъдим иттеләр. Әсмә анда да сәбәп тапты. Мөбин ахун мәгъзүменә мәзин булып,
муллага баш иеп яшәү хурлык булмасмы, диде. Әкрәм карый бу юлы да җиңгәсенең сүзенә колак салды. Шуннан соң инде аны бөтенләй дә чакырмый башладылар. Хәзер ул булса Шәмси мулланың ярдәмчесе генә була ала. Ләкин бу хакта беркем дә бер сүз чыгармый иде. Бохарадан кайтканның 2нче елында, Рамазан аенда, Әкрәм карый һәр тәравих намазыннан соң яттан Коръән укырга дигән тәкъдим ясады. Шәмси мулланың хатыны мондый яңалыкның халыкка ошамаячагын белсә дә, бу фикерне бик хуплап якларга кереште. Мулла үзе дә моңа каршы түгел иде. Әкрәм карый әнә шул эшкә кереште. Мәхәллә халкына хәзер төнлә өендә йомшак түшәгендә йоклыйсы урында мәчеттә утырырга туры килә иде. Рамазан аеның 1нче атнасында ук тәравих намазына йөрүчеләрнең саны бик нык кимеде. Төнлә Коръән укуны туктатырга туры килде. Әкрәм карый уңайсыз хәлдә калды. Әсма остабикә исә моңа бик сөенде. Хәзер инде карыйны мулланың ярдәмчесе итәргә кирәклеге берәүнең дә башына килмәс дип, ул тынычланып калды. Мулла белән остабикә Әкрәм карыйны киләчәктә бөтенләй зарарсыз бер кеше итү хакында уйлаша башладылар. Зур гына сарай сатып алып, шуның такталарыннан авыл читенә җил тегермәненә охшашлы 2 катлы йорт эшләттеләр. Йорт тирәсенә беркадәр каралты кырдырып, тирәли начар гына койма белән тоттырып алдылар. Аннары Әкрәм карыйны күрше авылның мәрхүм мулласы кызына, Җиһан исемле, сабыр холыклы булса да үткен, чибәр бер кызга өйләндерделәр. Әкрәм карый моңа бик риза канәгать булып, абыйсы йортыннан аерылып башка чыкты һәм яшь хатыны белән үз йортында тормыш итә башлады. Иген игә белмәве, бернинди һөнәре булмавы аны бөтенләй борчымый иде. Тормыш аңа үзеннән үзе барыр кебек тоела. Авыл агайлары аның ише дин башлыкларына хәер садакасын гел китереп торырлар дип уйлый иде. Шулай итеп, Әкрәм карый Әсма остабикәдән рәхмәт әйтеп, 50 пот он, бер мүкләк сыер алды да, бик шат кәеф белән хатынын ияртеп яңа йортка күчте. Тора башлаган 1нче көннәрендә аларның бөтен эше ашау-эчү, йоклау, йокыдан торып яна ашау, намаз уку һәм тәсбих тарту гына иде. Әкрәм карый уенча, аларның тормышлары алда гөл иде. Тик аның авыл агайларына булган өмете генә акланмады. Алар карыйга берни китермиләр, үзләре өчен Әкрәм карыйдан дуга кылуын да сорамыйлар. Абыйсы белән Әсмә җиңгәсеннән алган байлыклары әкренләп бетеп бара иде. Көз көне сыерны сатып, аның акчасына утын алырга туры килде. Яз җиткәч, Җиһан икесенә дә тансык булган 1нче баласын тапты. Ир белән хатынга яңа мәшәкать артты. Алдагы көн һаман да билгесез, һаман да томанлы иде. Иң элек Җиһанның башына уй төште. Әгәр тормышлары искечә барса, үзләренә бик кыен булачагын, беркем дә ярдәм итмәячәген аңлады ул. Иренә өмет юк. Күктән байлык төшкәнне көтү файдасыз. Худайга сәҗдә кылып күпме бил бөктеләр алар. Алдагы кышта ач калмыйк дип, Җиһан эшкә керешергә карар итте. Тик нидән башларга? Кем белән киңәш кылырга? Ире белән киңәшүнең файдасы юк. Аның бар сүзе: Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәте чиксез, җан биргәнгә җүнен дә бирер, дию генә иде. Әгәр дә инде хатыны үз сүзен куймаса, ул аны әллә нинди әшәке сүзләр белән тирги башлый. Хәтта туҡмап та ташлый иде. Әммә Җиһан үз сүзендә ныҡ торҙы. Ул әнисе киңәшләрен исенә төшөрҙө. Аның ире үлгәч 9 бала белән калып, ничек дөнья куып яшәгәнен хәтерләде. Бер көнне иртән чәйдән соң, Әкрәм карый гадәтенчә ял итәргә яткач, Җиһан кулына баласын күтәреп, авылның ярыйсы гына хәлле кешеләренә китте. Кереп исәнләшкәч тә, хәлегезне белешә килдем, диде. Хуҗа хатын шапшак килеш килбәтеннән, маңкалы малайларының катып беткән өс башларыннан, өйенең җыештырылмаган булуыннан уңайсызлана, ашыгып кына сәкенен бер кырыен чистартты да, кунакка утырырга урын күрсәтте. Өйдә ир-ат юк. Мич алдында самавыр кайнап тора иде. Чәй эчәргә утырдылар. Ишле бала-чагалы йортта исәпсез күп эш эшли алҗып беткән хуҗа хатын үз зарын сөйләргә кереште. Тын алырга да вакыт юк. Менә өй өчен балаларны күр. Ичмасам мактаҗлыкта яшәсәң икән югыйсә. Аллага шөкер, бөтенесе дә бар. Тик ул барлыктан мәгънә күрмим. Тегәргә дә вакыт юк, киенергә дә ара тими. Берәрсенә биреп тектерер идем дә, үш иткән кебек, бөтен авылда ышанып тапшырырлык кешесе юк.
Җиһанга шул сүз генә кирәк иде. Минем барыбер эшем юк, тик утырам. Бир, үзем тегәм, рәнҗемәссең, диде. Хуҗа хатын башта кунак әллә шаяртамы дип уйлады, аннары аның чынлап әйтүен белгәч сөенеп китте. Чәй эчеп бетергәч үк, Җиһанга берничә кисәк күк киндер, җеп һәм малайларының үлчәвен алып бирде. Берничә көннән соң Җиһан аларга килешле генә, ыспай гына итеп теккән күлмәк ыштаннар китерде. Шуннан соң инде ул хуҗа хатынның үзенә һәм иренә күлмәкләр тегәргә алды. Аннары аның балаларына бишмәт, казакилар тегеп бирде. Озакламый аның оста тегүе турында бөтен авылда сөйли башладылар. Шулай итеп аның тегүче Җиһан дигән аты таралды. Авылның киенергә, бизәнергә яратучы хатын-кызлары күлмәкне аңа биреп тектерә торган булдылар. Ул үз киемнәре дә тегә башлады. Хәтта көннәрдән бер көнне мәзин хатыны килеп Җиһанга бер кочак эш калдырып китте. Аның артыннан байлар да китерә башладылар. Әкрәм карый бу хәлгә чырайын сытып: «Мужиклар шакшысында казынып ят инде менә», дип кенә мыгырданды. Иренең андый сүзенә Җиһанның исе китмәде. Ул ару-талуны белмичә эш белән утырып чыннан да энә белән кое казый иде. Шулай итеп Җиһан кышка кергәндә берничә пот он җыйды, утын сатып алды, хәтта кием юнәтергә дип беркадәр акча да салып куйды. Кечкенә генә хатын үзенең үгез кебек таза һәм симез ата мәче кебек ялкау ирен туендыра башлады. Берничә елдан соң инде Җиһан 3 бала анасы булды. Һаман да армый-талмый эшли бирде. Әкрәм исә Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәте чиксез, җан биргәнгә җүнен дә бирер, дип кабатлавын гына белде. Сабирҗан мәзин мулланың хәйләкәр, өлгер әсмәсе җыган байлыкны исенә төшерсә, ачудан нишләргә белми башлый. Ул Шәмси мулла белән аның хатынын ничек тә акылга утыртырга, үзенең дә көчен күрсәтергә хыяллана иде. Байтак вакытлар уйлап йөргәннән соң үч алу әмәлен тапты. Бу эштә Әкрәм карый корал булырга тиеш иде. Сабирҗан белән Әкрәм бала чакларыннан ук дуслар. Һәм хәзер дә аларның аралары әйбәт иде. Әкрәм карыйны мәзин үзенә тиң итеп санамаса да, аның белән дус булуын ташламый. Алар хәтта атна сайын бер-беренең чәчләрен дә китәрешәләр. Бер көнне шулай бер-берсенең чәчен алганнан соң чәй эчкәндә мәзин үзенең планын тормышка ашырырга кереште. «Карый», диде ул, «кайчанга хәтле син хатының эшләгәнлеген ашап ятырсың? Безнең мулла байлык җыю белән мәшгуль, ә балалар көн озын бер эшсез урамда йөриләр, бер нинди дога белмиләр. Менә син шуларга сабак укытыр, китап сүзе өйрәтер идең. Хатының кыз балаларны укытыр иде». Хатыны җилкәсендә яшәүне хурлыкка санамаган Әкрәм карый өчен бу сүз һич көтелмәгән бер нәрсә булды. Байтак вакыт җавапсыз торганнан соң гына ул: «Абый рөхсәт итмәс бит, мәктәбе дә юк», дип куйды. «Мәктәпне үзем салдырам. Абыең ничек рөхсәт итмәсен икән?» Мәзин карыйның икеләнүен күреп, фикерен куәтли төште. Балаларга дин сабагы укыту мулла эше ул. Бу эш белән мулла я үзе шөгыльләнергә, я берәр кешегә тапшырырга тиеш. Безнең мулла өендә муенса тезеп утыра, ә балалар әлифне таяк дип тә белмиләр. Шул эшме инде, я?» Мәзин бик озак үгетләгәннән соң гына Әкрәм карый ахырда риза булды. Иртәгесе көнне үк мәзин балаларны укытырга ниятләве һәм моның өчен мәктәп салдырырга җыенуы турында дусларына сөйләде. Шуннан соң атна да узмады, җома намазына җыелгач, куштаннардан берәү: «Җәмәгатьнең таралышмавын сорыйбыз. Сөйләшәсе сүз бар», дип халыкка искәртеп куйды. Намаздан соң ул урыныннан торып сүзгә кереште. «Балаларыбыз урамда бер эшсез җил куып йөриләр. Дога белмиләр, укый яза белмиләр. Мулла абзый аларны укыта алмас микән? Әйбәтләп сорасак, бәлки риза да булыр. Сез ни диярсез, картлар?» Мулла мондый сорауны бөтенләй көтмәгән иде. Шулай да аптырап калмады. «Дөрес», диде. «Тик менә саулыгым булмау сәбәпле үзем ул эш белән шөгыльләнә алмыйм. Җәмәгатемнең эше күп. Әгәр каршы килмәсәгез, мин читтән хәлфә табармын. Борынгылар әйткәннәр, яныңда ятканны ягадан эзләмә дигәннәр. Нигә үзебезнең Әкрәм карыйга гына тапшырмаска?» диде куштаннарның берсе. Халык та аның сүзен куәтләде. «Бик хуп, бик хуп. Аннан да яхшыны эзлисе юк, барыбер таба алмассың», диделәр. Мәзиннең бу эше дошманнарына бөтенләй сиздермичә әзерләнгән иде.
Мулла белән остабикә бу турыда берни белмиләр, каршы чарасын күрергә әзер түгелләр иде. Әкрәм карый исә үзе һәм хатыны Җиһан исеменнән балаларга сабак укытырга шундук ризалык бирде. Сабирҗан мәзин үзеннән арткан бураны элекке яңа мәдрәсә урынына китереп мәктәп салдырды. Һәм озакламый малайлар култыкларына берәр утын агачы һәм букчаларын кыстырып мәктәпкә йөри башладылар. Ә кыз балалар Әкрәм карый өенә аның хатыны янына сабакка килә торган булдылар. Шулай итеп бер эшсез яткан әрәмтамак Әкрәм карый хәлфә булды. Ә Җиһан тегүче хатыннан сабак укытучы абыстайга әверелде. Ягымлы, йомшак күңелле булганга укучылары аны бик тиз яратып өлгерделәр. Әкрәм карый белән Җиһан абыстай аш мәҗлесләрендә мулла һәм мәзин белән бер рәттән иң түрдә утыра башладылар. Аларга Шәмси мулла белән остабикә генә ашларына төшкән таракан кебек итеп карыйлар иде. Мулла белән Әсмә остабикә үзләрен ашка дәшә килүчеләргә: «Карыйны чакырмагыз, карый хатыны булса мин бармыйм», дип әйтеп тә карадылар. Тик файдасы булмады. Авыл халкы Әкрәм карый белән Җиһанны балаларының остазлары санап, үзләренә ашка чакырырга онытмыйча, йоладагы барлык садакаларны бирә торалар иде. Котырынган Әсмә дә, ул котырткан патый да аларга бернинди зарар кыла алмады. Әкрәм карыйларның әкренләп хәлләре яхшырып китте. Әкрәм карый балаларга сабак укытырга керешкәндә, Миңлебай Сафасы үсмер малай булып, кыш буе мәктәпкә йөрде, кайбер дугаларны өйрәнде. Саҗидә Җиһаннан берничә ел сабак укыды. Ул намаз-ниязларны һәм төрле дугаларны гына белеп калмады, укырга, язарга да өйрәнде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Җиденче бүлек. Әнә тегесен алам. Пишән өсте җитеп килә иде. Йортларда чалгы кайрый, чалгы сапларын җайлый башладылар. Сынган тешләрен алмаштырып, тырмаларны төзәттеләр. Бер көнне төш вакытында Әкрәм карыйларга Саҗидә килеп керде. «Исән-сау гына торасызмы, абыстай?» – диде ул. Җиһан керүчене искәрмичә сискәнеп китте, таныгач елмаеп: «Уф, котымны алдың, Саҗидә, уз әйдә!» – диде. Күрешкәч, сәке читенә утырышып дога кылып алдылар. «Абыстай, безне догаңнан калдырма инде, шушы арада басуга чыгарга җыенабыз», – дип, Саҗидә Җиһанга берничә йомгак җеп сузды да, яңадан дога кылып, битен сыпырды. Җиһан самавар куярга кереште. «Зинһар мәшәкатьләнмәгез, абыстай», – диде Саҗидә. «Юкны сөйләмәле, әллә нидә бер киләсең, чәй эчермичә җибәрәмме соң?» – диде Җиһан. Самавыр кайнаган арада алар бөтен авыл яңалыкларын сөйләштеләр, Саҗидәнең балачакларын искә төшерделәр. Шул еллардан бирле кыз үзенең мөгаллимә абыстайын ярата һәм хәзер дә киңәш табыш итәсе булса, аның янына килә иде. Сафа белән очрашканнан соң ул үзенең шатлыгын, шик-шөбһәләрен уртаклашырга дип, гадәтенчә Җиһан янына килде. Алар табын җыеп утырышырга да өлгермәделәр, өске каттан шакыган тавыш ишетелде. Әкрәм карый хатынын чакыра иде. «Карый мәчеткә бара ахры, син утырып тор, озатып килем инде», – дип Җиһан торып китте. Саҗидә үзе генә калды. Күптән булган бер хәл исенә төште. Ул чакта тышта төн буе җил улады. Күз ачкысыз салкын буран булды. Иртәнге якта гына җил тынып, күк йөзе аязып китте. Саҗидә йокыдан торып, юынгач, букчасы белән китапларын күкрәгенә кысып тотты да, култыгына чи усак агачы кыстырып, Әкрәм карыйлар йортына сабагына йөгерде. Өйләрдә мичкә яккан чак иде. Пыяла урынына карындык тарттырылган кечкенә генә тәрәзәләргә эчке яктан кызгылт ут шәүләләре төшә. Мичтә дөрләп-дөрләп салам кабына. Өйләрнең күбесен түбәләре тиңентен көрт басып киткән. Аяк астында шыгырт-шыгырт кар шыгырдый. Менә хәзер Саҗидә утырган шушы өй, ул чагындагы сыйныф бүлмәсе кызлар белән тулы иде. Өйләреннән алып килгән утын белән мичне ягып җибәрделәр. Аслыкка кунган чыра уты
тонык кына нур сибеп, бүлмә эчен яктыртып тора иде. Саҗидә чабатасын салып, карын каккалады да чигәлеп куйды. Аннары үз урынына, тәрәзә буена, менә хәзер Җиһанның малае таралып йоклап яткан төшкә утырды. Бераздан абыстай килеп керде. Кызлар сәкегә мич буена, хәтта урын җитмәгәч, идән уртасына утырыштылар. Берәм-берәм Җиһан абыстай янына килеп, өйгә биргән сабакларын тыңлаттылар. Һәр кайсының кулында китап булса да, алар аннан укымыйлар, ә узган дәресне яттан сөйлиләр иде. Берәр сүзне онытып, төшереп калдырсалар, абыстай әйтеп җибәрә. Алдагы дәресне яхшы ятлаганнарга яңа дәрес бирә иде. Таң атты, яктырды. Берничә кыз ишек алдына чыгып, тәрәзәгә сыланган карны чистарттылар. Өй эченә тонык кына көн яктысы саркып керде. Чыра утын сүндереп, мичне томаладылар. Кизү кыз көянтә асып суга китте. Калганнары өй эчен җыештырып, иртәгесе көнгә чыра телеп куйдылар, сыерга азык салып, тавыкларны ашаттылар, самавар куеп җибәрделәр. Шул эшләрне эшләп бетергәч, уйнарга керештеләр. Көтмәгәндә ишек ачылып, бүлмәгә ялтырап торган кара күзле, озын буйлы бер ир кеше килеп керде. Өстенә лупырдап торган озын чикмән кигән, изүе ачылып, аннан киң йылмач күкрәге күренеп тора иде. Кызлар: «Газиз агай килгән» дип, сөенешеп шаулаша башладылар. Бөтен тирә-якка билгеле бер дивана иде бу. Үзе юаш, бер катлы, башкаларга да усаллык кылмый, үзен мыскыллаганны, рәнҗеткәнне дә күтәрми. Җәен-кышын бер үк кием киеп, авылдан авылга йөри, теләсә кайсы йортка барып керә, биргәнне ала, бирмәгәнне сорамый иде. Бигрәк тә аны бала-чага һәм хатын-кыз ярата иде. Туры килгәндә алар аны туктатып, аның белән шаярталар, аның мәгънәсез сүзләреннән һәм кыланышларыннан рәхәтләнеп көләләр иде. Менә бүген дә балалар аңа ябырылдылар. «Газиз агай, сиңа ничә яшь?» «9-2 тулды». «Газиз агай, акчаң бармы?» «Бар, бик күп, хи-хи». «Акчаң кайдасың?» «Шүлмәктә». «Шүлмәк кайда?» «Саескан койрык астында». Кызлар чыркылдашып көлеп җибәрделәр. «Газиз агай, борыныңны сөрт». Газиз чикмән чабуын кайтарып, эре генә кыяфәт белән борынын сөртте. Шул чак аның кирләнеп каткан ялангач ботлары күренеп китте. Кызлар тагы чыркылдаша башладылар. Көлешү басыла төшкәч, шундагы шуграк кызларның берсе: «Газиз агай, өйләнәсең киләме?» дип сорады. «Килә, валлаһи килә». «Кайсыбызны аласың соң?» Газиз кызларга күз йөртеп чыкты да, бармагы белән Саҗидәгә төртеп: «Әнә тегесен алам!» дип кычкырды. Иптәш кызлары Саҗидәне үртәргә керештеләр. Саҗидә гарләнүеннән, оялуыннан кып-кызыл булды. Ул Газизгә ташланып, аны ишектән төрткәләп чыгарыр дәрәҗәгә җитешкән иде инде. Шул вакыт кайсысыдыр: «Абыстай килә!» дип кычкырды. Өй эче тынып калды. Кызлар китапларын тотып, быдыр-быдыр сабакларын кабатларга керештеләр. Җиһанның улы Исмәгыйль елап уянуга, Саҗидә әлеге хатирәләреннән бүленеп калды. Кыз аны кулына алып юатырга тотынды. «Әнә тегесен алам» дигән сүз кабат аның колак төбендә яңгырады. Әгәр шул сүзне дивана Газиз түгел, бәлки Сафа әйтсә, ачуланыр иде микән ул аңа? Саҗидә малайны итләч тәненнән сыйпап иркәләде. Бәлки Газиз дә бала чагында шушының шикелле матур булгандыр. Менә бу Исмәгыйль үсеп җиткәч нинди кеше булыр икән? Җиһан әйтә, кешенең тәкъдире үзе туганчы ук Ләүхел Мәфхүздә язылып куелган ди. Исмәгыйльнең тәкъдирен ничек беләсең? Ә Сафаныкын? Ул да Газиз шикелле куркыныч бер кеше булмасмы? Тәкъдирендә аның ни язылган? Әгәр ул да чикмән чабуы белән борынын сөртә торган булса, аннары Саҗидә нишләр? Кыз күңелендәге шул ямьсез уйларны куар өчен авыз эченнән укынып, «Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла» дип төкеренеп куйды. Нишләргә соң? Йөрәгендә уянган хисләрне ирек бирергәме? Әллә аны хәзер үк тыярга, сүндерергәме? Шул ук көнне төштән соң Әкрәм карый янына Сафа килде. Карыйга 5 тиен садака биреп, догаңнан ташламасаң иде диде. Сафа белән Саҗидәнең сүз беркеткән кебек икесе бер көнне килүләре Җиһанга сәер тоелды. Моның берәр хикмәте юкмы икән? Араларында бер хәл булмаганмы икән? дип уйланды.
Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Сигезенче бүлек. Атың кәнфи ташый беләме? Кыр эшләре вакыты да килеп җитте. Халык пешәнгә төште. Җыен көннәрендә ярминкә кебек шаулап торган авыл тирән тынлыкка чумды. Шундый көннәрнең берсендә Җиһан абыстай буш вакыт табып капка төбенә чыгып утырды. Әкрәм карый өйдә ял итеп ята иде. Балалар каядыр киткәннәр, тик өлкән кызы гына аш өендә эшләп маташа. Җиһанга уйланырга, узганнарын исенә төшерергә берәү дә комачауламый иде. Аның күз алдына бала чагындагы тормышлары, әтисенең аны укырга язырга өйрәтүләре килде. Сабакны яхшы үзләштергәне өчен әтисе аны башыннан сыйпап мактый, андый чакларда шатлыктан Җиһанның башы күккә тия иде. Әмма көтмәгәндә әтисе үлеп китте. Әнисе 9 ятим бала белән бер ялгызы торып калды. Ярдәм итәр кешесе юк. Тормышның бөтен авырлыгы тол хатынга һәм 2 өлкән кызы җилкәсенә төште. Шул кызларның берсе Җиһан иде. Төрлечә әмәл кылырга туры килде аларга. Ашарга ризык юнәтеп, төннәр буе эш эшләп утырдылар. Әнә шундый мохтаҗлыкта бер туктаусыз эшләп көннәр үтә торды. Җиһан буйга җиткән кыз булды. Сеңелләренең алдагы авыр көннәрен уйлап, ул бик нык кайгыра иде. Үзен бай ахун малаена димләгәч тә бик сөенде. Мулла хатыны булгач, туганнарыма ярдәм итә алармын дип уйлады. Тик өмете акланмады. Моннан берничә ел элек, менә шушындый кызу эш вакытында Җиһан өйдә эшсез утыра иде. Халык эш белән мәшгуль булып, үзләренә кием тектерү, бала чагаларының өс башын бөтәйтү турында уйларга вакытлары юк иде. Җиһанның да басуга чыгасы килде. Бөтен тирә-якта эш кайнап торганда, өйдә кул кушырып тик утыру авыр иде аңа. Ул, ире белән дә киңәшмичә, җире күп булган күршеләренә урак урырга ялланды. Әкрәм карый моны ишеткәч, хатынын тиргәп ташлады. Хәтта каты-каты итеп берничә тапкыр суккалап та алды. Ләкин Җиһан моңа карамады. Чыланнан урак алып, тимерчедән тешәтте дә, иртәгесен иртүк бер кулына өлкән кызын җитәкләп, икенчесе белән имчәк баласын салган кабык арбаны тартып, уракка китте. Бер шешә су белән 2-3 телем ипи алырга да онытмады. Икенче көнне гомергә истән чыкмаслык бер хәл булды. Әллә Сабирҗан мәзин әйтеп, Әкрәм карыйның уятына көч килгән, әллә бер ялгызы өйдә утыру уңайсыз була башлаган. Ул иртәгә хатыны белән бергә уракка чыгарга теләге барлыгын әйтте. Җиһан бу хәлгә бик сөенеп, шундук күршеләреннән урак алып чыкты. Иртәгесен иртән Әкрәм карый, ах-ух килеп, гомерендә беренче тапкыр йокысыннан кояш белән бергә торды. Бер кулына савыт белән су, икенчесенә икмәк төргән төенчек тотып, кызыл чүпрәк белән ураган урагын иң башына салды да, эшкә ашыккан авыл агайлары арасына буталып, хатыныннан бер адымда калмыйча басуга китте. Әкрәм карыйның холкын гадәтен белгән кешеләр гаҗәпләнеп башларын чайкап, «Я Рабби, хәерлегә булсын», диештеләр. Җиһан үз кишәрлегендә урган көлтәләрдән балалар өчен куыш сыман нәрсә корып куйды. Аннары яшь баласын имезеп, күләгәгә яткырды да беләгенә ак җиңсәләр киде. Шуннан соң күлмәк итәкләрен кыстырып куйды, көлтә бавын борып җиргә салды да урырга кереште. Әкрәм, эшкә ничек башларга белмичә, өр-яңа уракны кулында тотып тора иде. Алар яныннан узып барган бер уракчы: «Эй, карый, багана шикелле катып торма, бөгелә төш, кизәнә төш. Басуда күз тасрайтып тормыйлар, эшләргә кирәк», – дип кычкырды. Әкрәм карый берничә адым читкәрәк китеп иелде дә, читек кәвеш кигән аякларын айырып басты, урагы белән бер уч арыш сабагын уратып алды. Ул аларны сул кулы белән кысып җыеп алмакчы иде, ләкин арыш сабаклары гүя аны мыскыл иткәндәй бирешмәделәр. Урагы да буйсынмый иде. Бер тартуда учманы кырт иттереп кисеп чыгарасы урында, урак камылны берәмләп өзә, яисә тамырын ие белән йолкып чыгара иде. Күп тә үтмәде урак, учмадан ычкынып китеп, Әкрәм карыйның сул кул бармагын уеп керде. Карый шундук урагын җиргә атып бәреп турайды да, әшәке итеп сүгенеп куйды. Аннан: «Эй, кил әле!» – дип хатынына кычкырды.
Җиһан аның киселгән бармагына туфрак сибеп, чүпрәк белән кысып бәйләп куйды. «Ирләр эшеме инде бу?» – дип мыгырданды Әкрәм карый. Шуннан соң ул, балалар янына барып, алар белән янәшә сузылып ятты. Җиһан яңадан арыш урырга кереште. Алар ура торган кишәрлек юл буенда гына иде. Үтеп баручылардан берәү, Әкрәм карыйның ак чүпрәк ураган бармагын күреп: «Эй, егеттә икәнсең үзең, карый! Халык әле җиңсәсен киеп эшкә керешмәгән, син инде әтәч суярга да өлгергәнсең!» – дип кычкырды. Карый каршы җавап кайтармады, йөзен читкә генә борды. Теге ят кеше тагы берничә адым киткәч: «Ялкауга бар да ял!» – дип куйды. Бу Әкрәм карыйның басуга беренче һәм соңгы чыгуы булды. Шуннан бирле күп еллар узып, күп үзгәрешләр булды. Инде Җиһанның кызлары үсмер яшенә җиттеләр, ә кече улы Исмәгыйльгә 2нче яшь китте. Муллага ачу итеп мәзин салдырган мәктәп Әкрәм карый белән Җиһан абыстайларның хәлен шактый яхшыртты. Хәзер инде аларның үз җирләре бар, тик алар уракны үзләре урмый, бәлки өмә ясап урдыралар иде. Печән өсте дә үтеп китте. Кышын алган бурыч исәбенә бер ише ярлылар печәннәрен муллага, бер ишеләре мәзингә яки гыймадыйга илттеләр. Берәр көн аларга эшләделәр. Урак өсте җитте. Яңадан бөтен авыл басуга агылды. Көннәр бигессе, арышның кибеп коела башлавы бар иде. Арыш урагының беренче атнасында ук Җиһан өмә җыярга ниятләде. Яшьләр аларга бик риза булып киләләр, чөнки Җиһанның ашы һәр вакыт тәмле, мул була иде. Бу юлы да әйтелгән көнгә Әкрәм карыйлар өенә иртәнге чәйгә байтак кына кызлар, егетләр җыелды. Анда Миңлебай Сафасы белән Ирдәүкә Саҗидә дә бар иде. Чәйләр эчеп, майлы бәрәңге ашаганнан соң өмәчеләр кырга киттеләр. Яшьләр җыр-җырлап, гармун уйнап, уен-көлке сөйләп, Әкрәм карыйларның Марый зираты буендагы җиренә килделәр. Бу зират марыйларның гыйбадат кылу урыны яисә каберлекләре булгандырмы, моны берәү дә анык белми. Хәзер инде аннан куе үлән каплаган кечкенә-кечкенә чыгынтылар, ниндидер кабер ташы кисәкләре һәм артыш куаклары гына калган. Шул тирәдән узган чакта кеше, я булмаса җәнлек кыяфәтенә кереп, мине җен куды, яисә ут тавы күрдем дип карганып сөйләүчеләр дә була. Шул тирә халкы бу урынны сихерле бер урын дип саный. Бирегә бала тапмый торган хатыннарны, төзәлмәс гарип кешеләрне, авыру атларны алып килеп, аларны эшкертү бик күптәннән бер гадәткә әйләнгән иде. Әкрәм карыйлар җире нәкъ әнә шул каберлек белән елга арасында иде. Биредә быел арыш бигрәк тә куе, биек, эре башаклы булып уңган. Өмәчеләр атларын туарып, су буена утлауга җибәрделәр. Шаяра көлә, беләкләренә ак җиңсәләр кия-кия эшкә керешергә әзерләнә башладылар. «Егетләр, бирегә килгән, зират янында берәрсен сихерлибез», – диде егетләрнең берсе. «Әйтегез, кызлар, кайсыгызны сихерлик?» – диде икенчесе. Гадәттәгечә, кызларның барысы өчен Саҗидә җавап кайтарды. «Карап карарбыз әле, кемне сихерләрбез, сезнеме, безнеме?» Икенче бер кыз: «Чынлап, Фәхри, су буена барып белеп кил әле, синең атың кәнфит ашый белә микән? Белмәсә, сине сихерлибез», – диде. Көлешә башладылар. Фәхри ни дип җавап бирергә белмәде, уңайсызланып дәшми калды. «Телеңне тыя белмәсәң шулай була ул. Оста капладылармы үзеңне, кызлар?» – дип, кайсысыдыр көлеп кычкырды аңар. Бер-берсен шулай шаярта көлә, кызлар, егетләр аралашып эшкә керештеләр. Саҗидәнең уң ягына Фәхри, сул ягына Сафа басты. Ә Сафаның икенче ягында Мәфтуха иде. Фәхри Сафаның яшьтәше. Бик яшьлиятисез калып, ул байтак нужа күрде. Берничә ел батраклыкта эшләп йөрде. Әнисенең уңганлыгы, тапканны бик бәрәкәтләп, кысып тота белүе аркасында гына ул аякка басалды. Байтак еллары авырлык белән дөнья көтеп узды. Әнисенең бердән-бер улы булганга, Фәхрине солдат хезмәтеннән азат иткәннәр. Ләкин шулай да ул һаман өйләнә алмый йөри иде әле. Ул күптәннән бирле Тол Таҗи белән дус, җыеннарда да гел аны яклый. Моның өчен авылдагы күп кеше Фәхрине яратмый. Шулай да Йосыф карттан башка берәү дә аның яучыларын кире борып җибәрмәс иде. Чөнки Фәхри авылда әйбәт егетләрдән санала. Төскә башка да чибәр. Усал телләр Аксак Сәләхи кызы Мәфтуха белән Фәхри арасында нидер бар дип сөйләсәләр дә, соңгы вакытларда Фәхри күбрәк Саҗидәгә күз төшереп йөри иде.
Шуңа үч итеп булса кирәк, Мәфтуха солдаттан кайткан Сафага аеруча игътибар күрсәтә башлады. Сафа исә кызның бу тырышуына әһәмият итмәсә дә, Мәфтуха өметен өзми иде. Менә ул бүген дә Сафаны үзенә җәлеп иттерер өчен аның белән янәшә басты. Сафаның Саҗидәне яратып йөрүен берәү дә белми иде әле. Ул нәрсә Мәфтуханың да күңелендә юк иде. Баштарак өмәчеләр әкрен урдылар, тора-бара эшкә күнегеп китеп, чын мәгънәсендә ярышып эшли башладылар. Саҗидә белән Сафа тигез баралар иде. Көлтәне бер үк вакытта урып, бер үк вакытта кысып бәйлиләр дә төп ягы белән җиргә утырталар. Мәфтуха да алардан калышмый, тик аның көлтәләре бушырак бәйләнгән һәм кечерәк була иде. Фәхри исә баштарак Саҗидә минем оста уруымны күрсен дип, көлтәне аңардан алдарак урып өлгерә. Әммә кыз аны күрмәмешкә салыша иде. Озакламый Фәхри калыша башлады. Шунда егетләрнең берсе: «Карагыз әле Фәхригә! Үзеннән артта каравылчылар калдырып бара, үзен җеннәр алып китүдән курка», дип кычкырды. Чыннан да, Фәхри кишәрлегендә анда-санда урылмаган арыш башаклары калып бара иде. «Әйбәтрәк ур, Фәхри абый, юкса шадра хатын туры килер үзеңә», дип кычкырды Саҗидә. Егет бу юлы да ни дип җавап бирергә белмәде. Иптәшләренең игътибарын икенче якка бору өчен ул ниндидер кызык хәл турында сөйләргә кереште һәм, сүз белән мавыгып китеп, уруын да онытты, башкалардан бик күп артта калганын сизмәде. Ул сөйләп бетергәндә, төрле яктан кәҗә булып кычкыра башладылар. «Әллә берәүнең кәҗәсе көтүдән калган инде?» дип көлеп сораган булды берсе. «Саҗидә, кәҗәне куып китер әле, артта калмасын!» дип кычкырды Мәфтуха. «Фәхри дус, бүген син ипине бик зур телеп ашагансың ахры. Урыныңнан кузгала алмыйсың», дип Сафа да сүз кыстырды. Фәхри башын иеп, иптәшләре артыннан җитешер өчен җәһәтрәк ура башлады. Саҗидә белән Сафа үз алларын бетерделәр дә, билләрен дә язып тормастан, икесе бер юлы борылып, Фәхригә каршы урып килә башладылар. Ара якыная төшкәч, Саҗидә: «Фәхри абый, юл бир, тапталасың!» дип кычкырды. Фәхри оятыннан җир тишегенә кереп китәрдәй булды. Егетләрнең берсе аны кызганган булып: «Фәхри, синнән рәт чыкмас ахры. Һич булмаса, Мәфтуха янына күч», дип куйды. Тешкә бу басуны урып та бетерделәр. Уракчылар җыр-җырлап, шаяра көлешә, җиһаннарга кайтып тамак ялгадылар да яңадан басуга Әкрәм карыйның икенче басуына киттеләр. Яшьләр арышны урып бетереп, көлтә куеп, авылга кайтканда көтү кермәгән иде әле. Җиһанның аш бүлмәсендә тирә күршедән җыйган төрле зурлыктагы унлап самавыр кайнап утыра иде. Уракчылар сөт, ипи, йөзем белән чәй эчтеләр. Аннары егетләр елгага су кыенырга төшеп киттеләр. Кызлар кием алмаштырырга дип өйләренә кайтып киттеләр. Алар әйләнеп килүгә, тышта яшел чирәм өстенә табын әзерләп куелган иде. Барысы да табын тирәли тезелешеп утырдылар. Иң элек итле тары өйрәсе китерделәр. Аннары зур агач табак белән тураган ит һәм крән чыгардылар. Табынга зур-зур ит бәлешләре дә килде. Бу кадәр тәмле сыйны барысы да яратып ашадылар. Иң азактан өстенә куе каймак салып, сөзмә китерделәр. Күбесенең инде кабарлык та хәле калмаган иде. Кайберәүләр: «Яхшы ризык торып калганчы, яман корсак шартласын», дип көлә-көлә тәмле сөзмәне ашарга керештеләр. Аннары өмәчеләр амин итеп, хуҗаларга тыныч тормыш, бәхет, муллык теләп кайтып киттеләр. Караңгы төште. Сафа белән Саҗидә Әкрәм карыйлар ишек алдында тоткарланып торган булып, иң азактан диярлек чыктылар. Йосыф карт өенә чаклы икәү бергә кайттылар. Кыз, егетнең әйтергә кыймаган теләген аңлап, тар тыкрыкка таба борылды. Шунда биек әрекмән арасына кереп үләнгә утырдылар. Сафа белән Саҗидә аулак урыннарыннан кузгалганда, инде кояш чыгышы ягы агарган, өченче әтәчләр кычкырган иде. Озакламый мулла белән мәзин дә өмә җыйдылар. Дөрес, аларда җиһаннардагы шикелле күңелле булмады. Шулай да яшьләр монда да уен-көлкегә вакыт таптылар. Башка вакыттагыча, биредә дә гармон уйнау, җырлау, бер-береннән уздырырга тырышып шаяртышулар да булмый калмады. Сафа белән Саҗидә тагы бергә булдылар. Бергә урдылар, бергә утырып ашадылар, өйләренә дә бергә кайттылар. Шуннан соң инде Фәхри Саҗидә артыннан йөрмәс булды. Мәфтуха да Сафага карата сүрелде. Егетләр Сафадан көнләшеп йөри башладылар. Кызлар да Саҗидәнең бәхетенә көнләшеп карыйлар иде. Күбесе: «Юкка гына йөри алар, Йосыф карт өлкән кызларын калдырып, барыбер Саҗидәне бирмәячәк.
Бу кызын да чебешенә әйләндерәчәк ул, ди иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Тугызынчы бүлек. Илчегә үлем юк. Көз дә җитте. Бәрәңге чигендер кишерне казып алып, җилдә киптерделәр, базларга идән асларына кертеп салдылар. Ындыр артларында яңа ашлык эскертләре, солы, арпа кибәннәре калкып чыкты. Ашлыкны сугып амбарларга салдылар, салым түләү, йорт кирәк-яраклары алыр өчен базарга илтеп саттылар. Ирләр абзар кураларны төзәттеләр, искергән салам түбәләрне яңа салам белән ябып чыктылар. Хатын-кыз өй җыештырды, морҗаларны агартты, мич ярыкларын балчык белән сылап чыкты, тәрәзәгә куяр өчен яңа карындыклар әзерләделәр. Солдатка каралган егетләр билләренә кызыл билбау буып, муеннарына ак шарф урап, сөйгән кызлары белән аерылышасыларын белгертеп, бөтен авыл буйлап гармон уйнап, җырлап йөрделәр. Кызларның йөрәкләренә сагыш салдылар. Миңлебайныклар йортында Сафаны өйләндерү турында сөйләшә башладылар. Кайсы кызга яучы җибәрәселәрен берәү дә әле атап әйтми, ләкин килен нинди булырга тиешлеген, кемнәр белән туганлашу яхшырак икәнлеген барысы да сөйләшә иде. Патый да, Вафа да умартачы Гыймадый кызын мактый. Алар икесе дә Сафаны юан, шадра Сәлимәгә өйләндереп, умартачыны үзләренә бер таяныч итәргә, Миңлебайлар йортының элекке данын кайтарырга телиләр. Кодаларының байлыгына таянып, Вафага да авыл куштаннары арасына керергә юл ачарга хыялланалар. Ә Сафа үзе теләгәнен әйтергә һаман кыймый йөри иде әле. Бер көнне Әсма остабикә Патыйны үзләренә кунакка чакырды. Иң кадерле кунак алдына гына куела торган тәмле ризыклар белән сыйлап, чәй эчкәннән соң остабикә болай дип сүзгә кереште. Малаең, Аллага шөкер, исән-сау йөреп кайтты, Фатыйма җиңги. Ходай шатлыгын күрергә язсын. Аны башлы күзле итәргә җыенмыйсызмы соң? Патый хуҗа хатынның сүзне кай якка борганын аңлап җиткермәде. Шуңа күрә сагаеп кына: Алла боерган булса, үзебезнең дә исәп юк түгел. Улым бик уңган, бик булган, вакыты да җиткән, диде. Әйе шул, бик тәүфиклы егет диләр. Әйбәт кенә кызда табарга кирәк инде үзенә. Күздә тоткан берәр кыз юкмы соң? Хәзергә юк әле. Алай икән, дип куйды Әсма остабикә, үзенең әзерләп куйган планын әйтергә вакыт җиткәнен чамалап. Кичә без хәзрәт белән дә шул хакта сөйләшеп утырдык әле, диде ул, аннары сүзен дәвам итеп. Мин әйтәм, Сәләхи кызы бик тә чибәр, бик тә тырыш кыз булып чыкты. Шуны димләргә кирәк, мин әйтәм. Аның турында бер начар сүз ишетмәссең, авылда бер дигән кыз, мин әйтәм, мулла да шул фикердә. Әсмә әйткән кыз теге Мәфтуха иде. Кызның атасы Аксак Сәләхи, таза хәлле крестьян, бүген иртәгә авылның куштаны булып китәргә тора иде. Мулла белән остабикә Сәләхине Миңлебайныкылар белән туганлаштырып, аларны үз йогынтысына алырга, мәзин белән умартачы Гыймадыйга каршы көрәштә үзләренә корал итәргә ниятлиләр иде. Мондый сүзне көтмәгән Патый анык берни дип тә җавап кайтармады. Белмим инде, билләһи, ничек булыр, дигән сүзне генә кабатлады. Әсма остабикә кызның уңганлыгын, булганлыгын, җитезлеген, сабырлыкларын әйтеп мактарга кереште. Чибәрлеген дә әйтми калмады. Аннары Сәләхинең хатынын мактарга тотынды. Сәләхинең хатыны яхшы гаиләдән чыккан. Йортны да бик тота белә, ашка суга да бик оста, диде. Патый әгәр шундый хатынның кодагые булса, ниләр отасын, һәммәсен санап чыкты. Кызның бирнәсен дә телгә алды, иң ахырда Сәләхинең үзен мактарга кереште. Алла боерса, Сәләхи кызын бер сүзсез бирәчәк. Шундый уңган кияүне кулдан ычкындырамысың, жүләр түгел лә ул, диде. Аннары үзләренең дә бу эштән читтә калмаячакларын сиздереп, мулла киңәшен дә истә тотыгыз, дип куйды. Патый Әсманың тәмле теленә дә бирешмәде, аның сүзенә каршы да килмәде. Яхшы уйлашырбыз. Балалар ничек диярләр менә?
кызны берәү дә яманламый, диде. Шуның белән сүз бетеп, Патый өенә кайтып китте. Сабирҗан мәзин бу хакта ишеткәч, Әсманың ниндидер мәкер корганын аңлады. Ул аның Миңлебайныкыларны кем белән туганлаштырырга ниятләгәнен белми иде әле. Шулай да остабикәнең бу хәлдән файдаланып, аңа каршы көрәшергә үзенә ярдәмче әзерләвен бик яхшы сизенә иде. Мәзин йоклап калмаска булды. Дөрес анысы. Сабирҗан мәзин Вафа белән Патыйның ярдәменә мохтаҗ түгел, тик шулай да аларның бөтенләй мулла йогынтысына күчүләрен теләми иде. Шуңа күрә ул Вафаны үзләренә чакырып, баллап чәй эчертте һәм үзен кызыксындырган әлеге эш турында туп-туры сүз башлады. Туй ясарга вакыт бит. Егетнең яше җиткәндер инде, диде ул. Ясыйсы иде дә бит, Мәзин абзый. Менә кемнең ишеген барып ачарга белмибез әле, диде Вафа. Кемгә барсаң шул кертер. Әгәр инде үзегезнең күздә тоткан кызыгыз юк икән, ул чагында мин әйтим. Әйт. Безнең Гыймади кызының кай җире килмәгән? Үзем яучы булырмын, бирми калмас Алла боерса. Ярый, сөйләшербез. Сүз икенчегә күчте. Утырдашчылар яңа гайбәтләрне уртаклаша бер самавыр чәй эчеп бетерделәр. Амин тотып бит сыпырганнан соң, Вафа хуҗалар белән саубуллашып кайтырга кузгалды. Сабирҗан аны капка төбенә хәтле озата чыкты. Аерылышканда тагы бер кат искәртеп куйды. Озакка сузмагыз, тимерне кызуында сугарга кирәк, диде. Иртәгесе көнне үк Сафа өйләнергә җыена икән дип, бөтен авылда ачыктан-ачык сөйләшә башладылар. Бер ише кешеләр Саҗидәнең исемен телгә алдылар. Әсмә Патыйны яңадан кунакка чакырып, тагы чәй белән сыйлады. Аның артыннан Сабирҗан да Вафаны чакырып, җавабын сузмаска кушты. Хәзер инде бөтен авылның телендә мулла белән мәзиннең ярышына әйләнгән Сафаның өйләнү мәсьәләсе генә иде. Вафа өчен Сабирҗан тәкъдиме кулайрак иде. Ул Гыймади белән мәзин ярдәмендә тиз арада куштан булып китү мөмкинлеген күреп, бу тәкъдимне бөтен көче белән якларга тырышты. Патый исә вакыты җиткәч, Вафа алардан башка да куштан булыр дип уйлый иде. Шуңа күрә Шәмси мулла хатынының тәмле теленә һәм дәлилләренә ышанып, Мәфтуха бик әйбәт килен булачак. Аның анасы кебек хатын кодагыең булса да бик күңелле дип сөйләнә башлады. Хәзер инде Сафа үз сүзен әйтергә тиеш иде. Ул кайсы якка кушылса, шул як җиңәргә тиеш иде. Бер көнне иртән чәй эчеп утырганда, бу мәсьәләне туп-туры Сафа алдына китереп куйдылар. Иң элек Патый сүз башлады. Сафаны Мәфтуханың уңганлыгы, чибәрлеге белән кызыктырырга ниятләп, кызны мактап сөйләргә кереште. Аннары инде Вафа матур сыйфатларны бик юмарт әйтеп, Гыймади кызын мактады. Сафа исә әнисе белән абыйсы сөйләгәнне башын иеп тыңлап утырды да, ул шадра бүкәнгә, әтисе бай булганга өйләнәсем килми. Миңа Мәфтуха да кирәкми, диде. Патый белән Вафа бер авыздан, алайса кемне алмакчы буласың соң, дип сорадылар. Сафа җавап бирергә ашыкмады. Ул әнисенең дә, абыйсының да үзенең теләгенә каршы киләчәкләрен белә иде. Әмма гадәттәге күндәм, юаш Сафа бу юлы үз сүзендә ныктырга карар итте. Саҗидә белән теләкләре уртак булуы аңа көч бирде. Күңеленнән Саҗидәгә биргән вәгъдәсен кабатлады һәм әнисе белән абыйсының бу соравына каршы Йосыф карт кызы Саҗидәне алам, дип җавап кайтарды. Сафаның бу сүзе Патый белән Вафага яшен суккан кебек тәэсир итте. Алар аның Саҗидә белән йөргәнен беләләр, тик моңа гадәттәге бер мавыгу шаяру дип кенә карыйлар иде. Гыймади шикелле бай кеше бер сүзсез кызын бирергә торганда, Йосыф карт ише белеп беткән кешенең кызын алуны Вафа уена да китерми иде. Ул Сафаны үзенчә күндерергә, ышандырырга кереште. Дөнья булгач, нинди көннәр булмас. Бай туганнарның бик кирәк булып куюы бар. Ул Йосыфның 6 кызыннан гайре бер нәрсәсе дә юк бит. Уйлалы син, шыр ялангач булу мунчада гына яхшы ул, диде. Бу сүзләр Сафага тәэсир итмәде. Ул чәен тыныч кына эчеп бетереп, чынаягын каплап куйды, чәчелгән икмәк валчыкларын җыеп алып кабып җибәрде һәм амин тотып урыныннан кузгалгач кына өзеп әйтте. Әгәр син, абый, күбрәк байлыкка кызыгасың икән, ул чагында шул Гыймади бүкәнен үзеңә икенче хатынлыкка ал. Миңа Саҗидәдән башка берәү дә кирәкми. Сафаны үгетләп тә, хәтта куркытып та карадылар. Аны Шәмси мулла да үз янына чакырып сөйләште. Сабирҗан мәзин дә үгет биреп карады, Сафа һаман үзенекен итте.
Әйткән сүземнән кайтмыйм. Егет сүзе бер булыр, диде. Атаң синең бу кадәр тискәре кеше түгел иде. Кемгә охшап тугансың син, диделәр аңа. Сафа эндәшмәде. Ниһаять Сабирҗан мәзин Миңлебайныкыларның мулла кулына төшмәячәкләрен аңлап кул селтәде дә, Сафаны җилкәсеннән кагып: «Ярар алайса, сүзеңдә нык тор», диде. Вафа да энесеннән чигенде. Сафаның кирелеген җиңеп булмаячагын мулла белән остабикә дә аңладылар. Патый бер ялгызы калгач, улы белән берни эшли алмады. Хәзер инде өйләндерү мәсьәләсен озакка сузуның мәгънәсе юк иде. Әммә алда әле аның бик кыен бер ягы бар. Кызның атасы Йосыф карт белән сөйләшәсе бар иде. Аның риза булачагына берәү дә ышанмый. Хәзер үк яучы җибәрсәң, эшне бозып куюың бар. Шуңа күрә Патый иң элек үзе ахирәте янына барып кайтырга булды. Атасының андый эшкә риза булуларына бер дә ышанмыйм. Шулай да тәвәккәлләп карагыз. Яучы итеп берәр дәрәҗәлерәк кешене җибәрегез, диде ахирәте. Бу эшкә Әкрәм карыйдан да кулайрак кешене табып булмас иде. Шуңа күрә Сафа аның янына үзе барып кайтты. Әкрәм карый ризалык биреп, икенче көнне иртүк Йосыфларга яучы булып китте. Ул килгәндә Йосыф карт ишек алдындагы эшләрен эшләп йөри иде. Карыйның сәламенә каршы ачык йөз белән сәлам кайтарды да кызларының берсенә: «Кызым, кунак килде, чәй әзерләгез», дип кычкырды. Йосыф карт Әкрәм карыйның тикмәгә генә йөрмәвен сизә иде. Хатыны белән кызлары аның нинди эш белән йөргәнлеген белеп, карый белән картны тәрәзәдән күзәтеп тора башладылар. Баштарак ирләр дөнья хәлләрен, вак-төяк турында сөйләштеләр. Йосыф картның бер кызы яулык эше белән авызын, борынын каплап, баскычка чыкты да, самавар булды дигән мәгънәне аңлатып әтисенә кул изәде. Шуннан соң Әкрәм карый белән Йосыф карт өйгә керде. Сәкегә табын әзерләгәннәр иде. Шакмаклы ашъяулык өстенә агач савыт белән атланмай, телем-телем итеп яңа ипи турап куелган. Карый, түргә менеп, төрле чүпрәк кисәкләреннән җыеп тегелгән корама көрпә өстенә утырды. Йосыф карт сәке кырыена урнашып, чәй ясарга кереште. Әкрәм карый үзенең ни йомыш белән килгәнлеген берничә чиньяк чәй эчкәннән соң гына сөйли башлады. Йосыф карт күптән инде үз өендә яучы күрү өметен җуйган иде. Шуңа күрә кунагы аның кызлары турында сүз чыгаргач, «Минем кызларга да күз төшерүчеләр бар микән ни әле?» дип гаҗәпләнә калды. Әкрәм карыйның Миңлебайныкылар исеменнән яучы булып килгәнлеген белгәч, Йосыф картның чырае тагын да яктырып китте. Әммә Саҗидә исемен ишеткәч, карт бөтенләй каушый калды. Йөзенә кан йөгерде. Куллары дерелди башлады. Гадәтенчә кәгазь кисәге ябыштырган калын иреннәре ачылып китте. Әкрәм карый җавап көтә иде. Йосыф карт каушавын җиңеп булай дип сорады: «Карый, синең атаң әйбәт кеше иде. Син мөхтәрәм хәзрәтебезнең улы. Үзең дә динне беләсең, китап, Коръән укыйсың. Зинһар әйт әле, 5 апасын калдырып, төпчек кызны кияүгә бирергә ярый дип, кайсы китапта язылган?» Әкрәм карый мондый сорауны көтмәгән иде. «Китапта, Коръәндә андый эшкә катнашмый, Йосыф агай. Кыз яучылау хосусый эш», диде ул. Мондый җавапка картның ачуы килде. Шуннан соң карый: «Мин сине ихтирам итеп, үземнең тиңем санап килдем. Башка берәүгә булса бармас та идем», диде. Йосыф картның чырае йомшара төште. Әкрәм карый куркынычның узганын аңлап алды. Шулай да болай дип әйтүне кирәк тапты: «Мин илчемен, Йосыф агай. Картлар әйткәннәр бит, илчегә үлем юк дигәннәр. Минем бурыч синең җавабыңны тиешле кешеләренә кайтарып тапшыру. Тавык чебиендә тиктималга чыгарып ташламыйлар. Ул да җан иясе бит. Кешеләр өчен кыз бала тавык чебиеннән дә кадерсезрәк күрәсең», дигәндә, Йосыф картның тавышы калтыранып китте. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта.
10-нчы бүлек. Хурлыгы әтигә булыр. Биек ярлар, агач кыймалар буена җил-буран, киртләш-киртләш кар көртләре өеп китте. Ярлы өйләрдә көндезен карындыклы кечкенә тәрәзә өлгеләреннән саркып кергән тынык кына көн яктысында, озын кичләрне пыскып янган тычкан уты яктысында мәзингә чып та сугалар. Кызлар туку станында остабикә өчен сөлге ашъяулыклар әзерлиләр. Йосыф карт Миңлебайлар яучысын кире борып җибәргәннән соң, Сафаның өйләнү мәсьәләсе хәзергә калып торды. Шул мәсьәлә тирәсендә мулла белән мәзин арасында яңадан көрәш башланды. Әммә Сафа ниятеннән кире чикмәде. Саҗидә белән арасын өзмәде. Бер көнне Йосыф карт калага сулы сатарга киткәч, кызлары аулак өй ясарга булды. Кич җиткәч, өй эче кызлар белән тулды. Һәр кайсы үзенең эшен, кайсы тегеп бетерәсе күлмәген, кайсы чигелеп бетмәгән алъяпкычын, кайсы киерге белән келәм алып килгән. Бер ишләре башлаган бәйләүләрен, яисә бәйләү башларга җеп алып килгәннәр иде. Өй хуҗалары да эшсез утырмады. Ишекнең ике ягына 2 туку станы куйдылар. Мич буендагысына Кәримә утырып, шакмаклы ашъяулык тукырга кереште. Ян тәрәзә буендагысында Саҗидә кичә башлаган чүпләмле сөлгесен эшли иде. Аңа әнисе булыша. Өлкән кызлары тукыр өчен буй сару калыбына җеп чылгый. Өйдә 2 лампа янып тора. Кызларның һәр кайсы үз эшенә бирелгән, моңлы бер көйгә сузып җырлыйлар. Беренче булып Кәримә сүз башлады. Нигә булай җебем өзелә, мин әйтәм. Бактым исә, сусамның очы ярылган икән. Җафаланып беттем. Саҗидә акыллым, шушыны юнып кына бирче. Саҗидә торып, әтисенең чәч кыра торган пәкесен алды да сусаны юнырга кереште. Эшсез калган әниләре Сылу карчык өй алдыннан әверенә такта салып кереп, идән уртасынарак киләпне сөтеп чылгарга утырды. Эшләре бер дә алга бармый иде. Шуннан соң кызлар сөйләшә, шаяра, көлешә башладылар. Табышмак, аннары такмак әйтештеләр, әкият сөйләделәр. Гармун уйнап, җырлап, тәрәзә төбенә егетләр килде. Кызлар аларга ымлап кына әниләренең әле йокламаганлыгын аңлаттылар. Шуннан соң егетләр тынды. Озакламый Сылу карчык киләпне сүтеп бетерде дә, тәмле итеп иснәнә-иснәнә: «Балалар, бик шаулашмассыз инде, озак утырмагыз. Лампаларның керәшине әз» дип, мич башына менеп китте. Бераздан аның йоклавын белдереп, каты гына гырлаган тавыш ишетелде. Кызлар эшләрен ташладылар, күңелле ыгы-зыгы башланды. Башта шырпы чөеп уйнадылар, әйбер эзләгән булып, бер-берсенең битенә кырым сөрттеләр, аннары арка сугыш уенын уйнарга керештеләр. Монысында иң күбе Саҗидәгә эләкте. Хәер, ул үзе дә бурычлы булып калмады. Ул һәрбер гөрләүченең аркасына шап иттереп китереп суга, әтегесе «Ай, авырттырды, Саҗидәдер бу» дип танып ала да, аның аркасы белән идереп, бар көченә дөпелдәтеп суга иде. Аннары барысы сәкегә ятып, бишмәт җиңе аша йолдыз карадылар. Битләрендәге кырымны тагы да җәя төшеп, су беркештеләр. Аулак өйдәге иң кызыклы уенны, шамакай уенын Саҗидә башлап җибәрде. Ул мич артына кереп, шамакай булып киенде дә, әкрен генә атлап идән уртасына чыкты. Башына яулык өстеннән иске бүрек кигән, бүрек өстеннән ертык җилән бөркәнгән, корсагына сөлге белән зур мендәр бәйләгән, кашларын куе итеп күмер белән каралткан, битләренә җыерчыклар сызган, кулына озын табагач тоткан. Бу чын Саҗидә түгел, бәлки ниндидер ямьсез, котышкыч бер маска иде. «Кем син? Каян килдең?» дип кычкырды кызлар. Саҗидә тешен ыржайтып, телен чыгарып, әкрен генә иреннәрен ялап алды да, ямьсез, усал итеп акайткан күзләре белән барысына да сөзеп карап чыкты һәм сакауланып: «Минем йортым Кара Урман, минем ирем урыс, исемем Шамакай», диде. «Кая барасың?» «Бала табарга җылы урын эзлим». «Балаңның атасы кем?» «Белмим, бик күбәү алар». «Кайсы мулла никахлады сезне?» «Урмандагы аю». «Балаңның кендеген кем кисәр?» «Убырлы карчык». «Ник болай йөрисең, иргә чык». «Минем каккан казыгым да юк». «Барлык сакаллы ир-ат минем ирем, бөтен дөнья минем илем, Кара Урман торган җирем. Башыгызда тырнак очы кадәр генә акылыгыз булса, миңа иярегез, сулуларым». Җен кызының өстенә йон йомгаклары очты. Кызлар аны кулларына ни эләксә шуның белән, бетереп ишкән сөлге, җеп йомгаклары, мендәр,
чабаталар белән дөмбәсләргә керештеләр. Шамакай чинап ыңгырашып, суктырмаска тырышты һәм ахырда ике кулы белән ичен тотып мич артына кереп китте. Бу шау-шуга әниләре йокысыннан уянып: «Ятыгыз инде, кызлар, җитәр, уйнап туйгансыздыр», – диде. «Хәзер, әни», – диде Саҗидә. Кызлар тиз генә өй эчен җыештырып, битләренә буялган корымны юдылар. Өйдә булган бөтен кием-салымны, эрләргә дип әзерләгән йон, сүсне сәкегә салып, шуның өстеннән ак киез җәйделәр. Урын әзер булды. Барысы бергә тезелешеп ятарга җыена башладылар. Шул вакыт әкрен генә тәрәзә чиерткән тавыш ишетелде. Саҗидәгә өлкән апасы: «Бар, солдатың килгән ахры», – дип пышылдады. Саҗидәнең апалары аның бәхетеннән беркадәр көнләшәләр, ләкин аңа начарлык теләмиләр, киресенчә, ярдәм итәргә генә торалар иде. Әтиләре Сафаның яучысын кире борып җибәргәннән соң, алар Саҗидәгә тагын да игътибарлырак була башладылар. Аны кызгансалар да, Саҗидә кияүгә чыга алса, әтинең яучыларны кире борып җибәрергә төп сәбәбе калмас дип өметләнәләр иде. Хәтта яше 30-дан узган иң өлкәне дә күңеленнән кияүгә чыгу хыялына бирелгәләп китә иде. Хәзер дә ул: «Бар, Сафа дәшәдер», дип Саҗидәгә теләктәшлек итеп баш какты. Саҗидә әнисенә сиздермәс өчен көлмәкчән генә тышка чыгып китте. Баскычта туктап, як-ягына каранды. Инде төн уртасы җиткән иде. Биек аяз күктә йолдызлар җимелдәшә. Кар, тузан кебек бөтерелеп, өй нигезенә сырыша. Өй чатыннан карамчык бер шәүлә килеп чыгып, сакланып кына баскычка таба атлый башлады. Саҗидә әкрен генә тамак кырды. Карамчык кызурак килә башлады. Кыз, баскычтан сикереп төшеп, Сафаның кочагына килеп керде. Егет аны киң тун чабулары белән әйбәтләп төреп алды. Бер-берсенә сыенышып, дөньядагы бар нәрсәне онытып, берничә минут тынтырдылар. Ах, бу кире беткән Йосыф карт булмаса! Мулла белән мәзин, умартачы кызы Сәлимә, куштан кызы Мәфтуха булмаса! Үз сүзле Патый белән кымсыз Вафа булмаса! Үз теләгебезгә ирешергә бирмәсләр микәнни алар безгә? Бер-беребезне сөеп яшәргә язмаган микәнни безгә? – диде Сафа пошынып. Саҗидә бу хәл белән килешергә теләми. Ул үзенең көченә ышана. Әти каладан кайткач, әвенгә ягачак. Синең вакытың буш, кил дә тагы бер тапкыр сора. Мин дә сөйләшермен. Шуннан соң да ризалык бирмәсә, үзенә үпкәләр. Сафа моның мәгънәсен бик тиз аңлап алды һәм дулкынланудан йөрәге типкән хәлдә: «Нишләмәкче буласың?» – дип сорады. «Киемнәремне төйним дә сезгә киләм. Хурлыгы миңа булмас, әтигә булыр. Кире куып җибәрмәссез бит». Сафа аны каты итеп кочып, ирененнән үпте. Өй түбәләренә тия язып, күктән авыр кар болытлары агыла. Ара-тирә шул болытлар арасыннан кызгылт кояш нурлары ялтырап китә. Озакламый буран кузгалырга җыена иде. Сафа өстенә иркен тунын киеп, беравык капка төпләрендә уйланып басып торды. Аннары якындагы тыкырыкка борылып, ындыр табагына китте. Йосыф карт әвененнән бөтерелеп төтен чыга иде. Сафа әвен янына килде. Әвен ишегенең бер ягы ачык иде. Егет шунда керимме, юкмы дип икеләнеп калды. Аннары тәвәккәлләп ишектән атлады да төтен болыты эченә килеп керде. Башта төтен әчесеннән күзен ача алмый торды. Аннары тынык кына ялтыраган ут яктысын күрде. Сафа утка таба атлап, базга күз салды. Базда нарат тамырлары, коры сары ботак өстендә киндер күлмәктән Йосыф карт утыра иде. Мичтән ялкын телләре сузылып, шуларның очыннан бөтерелә төтен күтәрелә. Башаклары белән утка таба салган солы көлтәләре чытыр-чытыр итә иде. Сафаның күз алдына Шәмси мулла вәгазьләрендә сурәтләнгән Тәмук күренеше килде. Йосыф карт үзе шундагы Тәмук капкасын саклаучыны хәтерләтә иде. Егет, баздан чакырып чыгарыргамы, әллә үзе чыкканны көтәргәме? Ничек итсәм яхшырак булыр, дип уйланып торганда, Йосыф карт урыныннан кузгалып, кышкы йокысыннан бүленгән аю шикелле мүкәйләп өскә менә башлады. Сафа ихтыярсыздан бер читкәрәк тайпылды. Карт баздан чыккач, әйләнеп күз дә салмады. Әвен өстенә куйган озын нарат кылганы уң кулы белән әкрен генә тартып алды да, сул кулы белән бер башыннан икенче башына таба капшап бара башлады. Бу нарат кылгасы әвен эченең күпме кызганлыгын чамалый торган термометр сымак бер нәрсә иде. Йосыфка әвен эче җитәрлек кызган, эссесе тигез булып күренде ахрысы. Ул таякны кире урынына куйды да, яңадан төшмәкче булып баш читенә килде.
Карт базга аягын сузам дигәндә генә Сафа кычкырып сәлам бирде һәм аңа таба атлады. Кем бу? Мин идем, Йосыф абзый. Миңлебай Сафасы. Ни кирәк? Тыңласаң, йомышым бар иде. Йосыф карт Сафаның ни йомыш белән килгәнен сизде. Беравык дәшми генә үз алдына карап торды, аннары ашыкмыйча. Алай. Әйт соң йомышыңны, диде. Киң ыштан бөрмәсеннән ниндидер бер әйбер алды һәм Сафаны тыңларга әзерләнеп, янып торган мич катына чүгәләде. Сафа да аның янына урнашты. Ул сөйләгән чакта Йосыф карт кулындагы әйберен әкрен генә әйләндергәләп торды. Бу матур гына юнылып, кулда йөри-йөри шымарып беткән куыш агач тамыры булып, аның нечкә башы тишелгән, шуңа бөке тыгып куелган иде. Тәмәке савыты хезмәтен үти иде ул. Карт аның бөкесен алды, сул кулының баш бармагы тырнагы өстенә ипләп кенә бер чеметем тәмәке салды һәм тәмәке савытын яңадан ыштан бөрмәсенә кыстырып, Сафаның сөйләп бетергәнен көтә башлады. Ниһаять, Сафа сүзен әйтеп бетерде. Йосыф карт баш бармак тырнагын борын төбенә китереп, тәмәкене исни-исни. Алай, дип куйды һәм бик кәефе булган бер кыяфәт белән каты итеп төшкереп җибәрде. Исәнлеккә булсын, диде Сафа. Карт тагы төшкерде, аннары башын читкә борып, борынын сеңгерде һәм җиң очы белән әйбәтләп борынын сөрткәч кенә, басынкы бер тавыш белән сүзгә кереште. Энем, диде. Әгәр бу сүзне синең урында башка берәү сөйләсә, мин аның кабыргаларын санап җибәрер идем. Акыллы егет син, сүзгә дә оста. Була торган булса, мин сиңа бер кызымны гына түгел, 3 кызымны биреп җибәрер идем. Әмма син булмастайны сорыйсың. Карт көнемдә мин үз өстемә андый эшне ала алмыйм. Йортыма яучы да җибәрмә, бу турыда бүтән сүз дә чыгарма. Мин сүземнән кире кайтмыйм. Бу кадәр тискәре картны үгетләп маташуның мәгънәсе юк иде. Шуңа күрә Сафа китәргә кузгалды. Йосыф базга төшеп китте. Шул көнне үк Сафа теге сипкелле малай аркылы Саҗидәгә әтисе белән сөйләшүенең нәтиҗәсе турында хәбәр иттерде. Иртәгесе көнне Йосыф карт әвендә киптергән сылыны бергәләшеп сугып бетерделәр. Төштән соң карт өйгә бер кочак юка кертеп, тар гына итеп тилде дә чабата ясарга утырды. Кич җитеп килә иде. Саҗидә әйбәт күлмәген киеп, башына зур француз яулыгын бәйләде. Өйдә үзенә урын таба алмыйча әрле-бирле йөрде. Мич тирәсендә кайнашкан ике апасы Саҗидәнең нинди хәлдә булуын күреп, дәшми генә ни буласын көтә башладылар. Әти, Саҗидә үз тавышыннан үзе сискәнеп китте. Әтисе башын күтәрмичә генә: «Ни әйтмәкче, кызым?» дип сорады. «Синең янга кичә Сафа килдеме?» Йосыф карт дулкынланган Саҗидәгә ялт кына күз төшереп алды, дәшмәде. Хатыны Сылу белән башка кызлары авыз ачарга да куркып торалар иде. «Я, килде. Анда синең ни эшең бар?» диде карт ниһаять. «Эшем юк, тик әйт әле. Син аңа ни дип җавап бирдең?» «Минем ни дип җавап бирүемдә синең ни эшең бар? Әллә оятыңны җуйдыңмы? Атаң белән кияү хакында сөйләшмәкче буласыңмы? Чыгып кит моннан. Күземә күренәсе булма. Минем сиңа да, Сафага да көчем җитәр». Кыз урыныннан селкенмәде дә. Сак булырга кирәклекне бөтенләй онытып, тагы телгә килде. «Әнә синең аркада апаларым кырып кибеп беттеләр инде. Синең кирелегең аркасында. Мин алар шикелле булырга теләмим. Сылу карчык Йосыфның чабата калыбы алырга үрелүен күреп, Саҗидәне ишеккә таба этеп җибәрде. Кыз исенә килеп, ялт кына өйдән атылып чыгып китте. Авыр чабата калыбы ябылып өлгергән ишеккә килеп бәрелде. «Ах, оятсыз!» дип кычкырып калды Йосыф карт. Аннары бөтен ачуын хатыныннан алырга кереште. «Син балаларга тәрбия бирә белмәдең. Син аларны сүз тыңламаска өйрәттең. Кызларны син узындырдың. Оят, хурлык!» дип тузынды. Карчыгы: «Атасы, Саҗидәнең ниндилеген беләсең бит. Бөтен халык алдында хур булмыйк», дип әйтеп караса да, карт дулавын гына белде. Сылу карчык өстенә зур агач табак, чабата калыплары очты. Үз гомерендә мондый әйбер атуларны байтак күргән хатын тиз генә мич артына кереп качты. Саҗидә өйдән исән-сау чыгып качкач, бер әйберсез Миңлебайларга барып кергә яхшысынмады. Аның хәлен аңларлык бердән бер кеше Җиһан абыстай гына иде.
Ул җиһаннар йортына барып кына кеше гайбәтеннән качып калачак иде. Кыз шунда китте. Җиһан әле яңа гына икенде намазын укып бетереп, намазлык өстендә ахшам намазына керешер өчен кояш баеганны көтеп тәсбих тартып утыра иде. Вакытлы-вакытсыз шушындый каты салкында күлмәкчән килеп кергән Саҗидәне күргәч, ул борчыла калды. Исәнләшү белән үк бер хәл булдымы әллә дип сорады. Саҗидә юк дип әйтә алмады. Җавабы бугазы төбендә утырып калды, күзләренә яшь тиелде һәм ул үкереп елап җибәрде. Җиһан тәмам каушады. Саҗидә янына йөгереп килеп, ике куллап аны башыннан кочты да, ябык күкрәгенә кысып, чәченнән сыйпарга кереште. «Абыстай, җаным, нишлим икән? Хәзер миннән бөтен кеше көләчәк бит», – диде Саҗидә яшькә булып. «Җылап кайгыңны җиңеләйтә алмассың», – диде Җиһан, һаман да кызның ни сәбәптән елавын аңлап җитмичә. «Әйт әле, ни булды? Хәлемнән килсә, ярдәм итәрмен». Өй эченә кичке караңгылык иңә башлады. Җиһан намазын бөтенләй онытты. Әллә елап кайгысы җиңеләйде, әллә абыстайының ягымлы, йомшак итеп башыннан сыйпавына тынычлана төште. Саҗидә әкренләп хәлгә килде. «Әти мине Сафага бирергә теләми. Мине дә апаларым шикелле харап итмәкче була. Миңа бер генә чара кала. Сафага ябышып чыгам». «Үзең белгәнчә эшлә. Бер ничек тә киңәш итә алмыйм сиңа, балам», – диде Җиһан. Саҗидәгә киңәш кирәкми иде инде. Сафага ябышып чыгам дигән ныклы карарга килгән иде ул. Тик ябышып чыккан, азгын кыз дигән исемне күтәрүе генә авыр иде. Шуны уйлагач, гарьлектән күзләренә яшь килә иде. Шулай да сөйгән егетенә чыкмый калып, апалары шикелле картаеп сулуга караганда, теләсә нинди хурлыкка да түзү җиңелрәктер кебек иде. Бераз вакыттан Әкрәм карыйларга сеңлесен эзләп Кәримә килеп керде. «Хәзер нишлисең инде?» – дип сорады ул. Саҗидә катгый итеп: «Бишмәтем белән әйберләремне төйнәгән төенчегемне китер. Төенчегем чормадагы кәрзин эчендә. Караны, әти сизмәсен», – диде һәм өстәп: «Башкаларга сабак булыр, хурлыгы әтигә булыр», – дип куйды. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Унберенче бүлек. Туй. Миңлебайныкылар йортының капка ишекләре бикләнмәгән әле. Сәке түрендә Зөһрә карчык аякларын бөкләп тәсбих тартып утыра. Аның янында Вафа балалары тәгәрәшеп йоклап ята. Сәкенең ике кырыена урын җәеп куелган. Вафаның хатыны мич янында зур гына җилпучка он или. Патый чыра телә. Вафа бер аягын сәкедән салындырган килеш, икенче аягының тырнакларын кисә. Ә Сафа сүзсез генә ишек катындагы бүкәндә утырып тора. Ул нидер көтә шикелле иде. Тышта шыгырдап ян капка ачылганы ишетелде. Берәү тиз генә тәрәзә буеннан узып, ашыга-ашыга өй алдына керде. Сафаның йөрәге катырак тибәргә кереште, битләре кызышып яна башлады. «Хәерле кич!» Тикмәгә көтмәгән икән Сафа. Саҗидә иде бу. Сафа бүкәннән сикереп торды да, бер кулы белән Саҗидәнең беләгеннән тотты, икенче кулына аның төенчеген алды. «Менә килдем», – диде Саҗидә тынлыкны бозып. «Бик әйбәт иткәнсең». Сафа аптырашып калган туганнарына таба борылып: «Менә сезгә яңа килен булыр бу», – диде. Вафаның хатыны башын кашып читкә борылды да, тагы да тырышыбрак бүленеп торган эшенә кереште. Вафа әкрен генә аягын идәнгә төшереп әнисенә текәлде. Патый пычак, чыралык агач һәм чыраларны кочагына җыеп, мичкә таба ташлады, кулларын корсагы турысына кушырып, күлмәгенең бал итәге астына яшерде дә тыелып кына: «Хәерле сәгатьтә», – диде һәм шундук тавышын үзгәртеп: «Картлык көне бездә хур итмәкче буласызмы безне? Йосыф абзыйны әдәм көлкесенә калдырдың. Бөтен нәселебезне хурлыкка калдырасың», – диде. Соңгы сүзләрен ул Сафага атап әйтте. «Я Рабби, мәрхәмәтеңнән ташлама», – дип куйды Зөһрә карчык.
Патый һәм Вафага бу хәл белән килешүдән башка чара калмады. Әммә халык арасында гайбәт сүзе таралудан ничек котылырга соң? Туган-тумача бергә җыелышып, бик озак киңәштеләр. Ахырында Сафа Саҗидәне иртәгәгә чаклы җиһаннарда торып торырга күндереп, шунда илтеп куйды. Миңлебайныкылар белән Йосыф карт йорты арасында тыз-быз хәбәрчеләр йөри башлады. 7 төн уртасында бөтен авыл йоклап беткәч, Саҗидәнең язмышы хәл ителә. Моның хурлыгыннан ничек котылу хакында киңәш алып баралар иде. Ирдәүкә Саҗидә исә түземсезләнеп сөйләшүләр беткәнне көтә иде. Йосыф картны үгетләп тә, хурлыгы нинди бит дип куркытып та карадылар. Кире беткән карт үз сүзеннән чигенергә теләмәде. Ахырында ул Сафаны бу уеннан кайтарырга кирәк дип мыгырданып куйды. Патый белән Вафа бер авыздан: «Безнең сүзне ишетергә дә теләми ул», диделәр. Карт ышанмады. Ахырында Патый ачуы килеп: «Менә, үзең дә кызыңны җиңә алмагансың ишәле», дип кычкырды. Каршы килерлек урын калмаган иде. Йосыф карт эндәшмәде. Бүген беркем аны тыңларга да, аңларга да теләми иде. Хәтта ничә ел бергә гомер иткән хатыны Сылу да ачыктан-ачык кызын яклап иренә каршы төште. Шак катырлы хәл иде бу. «Муеннары аска килеп җәһәннәмгә лаксыннар. Моннан ары бер нәрсәгә дә катышмыйм. Теләсәгез нишләгез», диде карт ачу белән. Үз башына гөнаһ алмас һәм кеше сүзенә күренмәс өчен ул иртүк торып карт җирән биясен җикте дә солы тияп калага китте. Хатынына 3-4 көнсез кайтмам дип әйтеп калдырды. Иртәгесе көнне иртән Сафа җиһаннарга Саҗидәнең хәлен белергә килеп, картларның эшне ничек хәл иткәнлекләрен әйтте. Озакламый Кәримә килеп, Саҗидәне үзләренә алып китте. Патый төш җиткәнче үк ахирәте янына барып, туй итү хакында сөйләште. Йосыф карт каладан кайтканчы, бөтен мәшәкатьләрне бетереп, яшь киленне кияү йортына төшерү өчен туйны икенче көнне үк ясарга булдылар. Йосыф картның холкын белмәссең, әллә нинди көтелмәгән хәлләр китереп чыгаруы бар иде. Мәһәрнең күләме, бүләк санак, ничә пар кунак чакыру хакында төгәл генә сөйләшергә вакыт та булмады. Бу юлы инде вак-төяк өчен сатулашып тормадылар, ике якта бик тиз килеште. Ахирәт дуслар кайнап торган самавар янында барлык туй мәшәкатьләрен сөйләшеп хәл иттеләр. Сылу хәзинәсендә булган барлык нәрсәсен әзерләргә, Патый исә аңа ярдәм итәргә булды. Иртәгесе көнне өйлә вакытында Миңлебайлар йортына кызның туганнары кодаларын алырга дип җибәргән җигүле атлар килде. Озакламый киенеп ясанып, чаналарга утырган кодалар урау юллар белән Йосыф карт капкасы төбенә килеп туктадылар. Кодалар өйгә кереп, йорт эче тулы кунакларга вәкар белән генә сәлам бирделәр. «Исәнмесез, кода? Исән-сау килеп җиттегезме? Ни хәлләрдә яшисез, кодагый? Шатлыклы туй белән котлыйбыз сезне», диделәр. Шуннан соң мулла белән мәзинне алырга ат җибәрделәр. Шәмси мулла өйгә килеп кергәч, җыелган халыкка сәлам биреп, аларны шатлыклы көн белән тәбрик итте һәм бик эре генә итеп түргә менеп утырды. Кыз ягыннан вәли вәкил итеп Йосыф картның энесе Ильяс чакырылган иде. Ул йоланы башларга вакыт икәнен белдереп: «Кунаклар килеп бетте, мулла абзый», диде. «Кияү ягыннан кем вәли вәкил?» дип сорады мулла. «Мин», диде Вафа. Мулла кунакларга күз йөртеп, чак кына көлемсерәде дә: «Биредә кызның атасы күренми икән», дигән булды. Ильяс ашыгып кына: «Абзый калага киткән иде, кайтып җитмәде. Шул сәбәпле вәли вәкил булуны миннән үтенделәр», диде. Кунаклар күзгә күз карашып алдылар. «Яхшы алайса, күпме мәһәр сорыйсыз?» диде мулла. 20 сум көмеш. Тулысынча алдыгызмы? Тулысынча алдым, тулысынча. Кыз ризамы? Риза. Кунаклар елмайышып куйдылар. Ул чагында керешәбез, диде мулла. Кулларын тез өстенә салып, күзен йомды, тамак кыргалап алды да гарәпчә Коръән сүрәсен укый башлады. Кодалар, кунаклар тын да алмый тыңлап утырдылар. Кызлар җыелышып торган ситса чаршау артыннан гына ара-тирә чулпы тәңкәләре чыңлаштырганы ишетелеп китә иде. Мулла укып бетерде дә, тавышын үзгәртеп татарча: «Син, хөрмәтле Ильяс агай, Йосыф кызы Саҗидәне Салих улы Әхмәт Сафага Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам кушканча 20 сум көмешкә риза булып бирдеңме?» дип сорады. «Бирдем». «Син, хөрмәтле Вафа агай, Йосыф кызы Саҗидәне
Салих угылы энең Әхмәт Сафага хатынлыкка риза булып алдыңмы? Алдым. Шуннан соң мулла тагы Коръән укыды. Барысы да дуга кылдылар. Егет белән кызның туганнары муллага, мәзингә һәм Әкрәм карыйга садакалар бирделәр. Хатын-кызлардан берәү ширбәт салган чүлмәк тотып, кияү яныннан никах беткәнлеген әйтергә йөгерде. Аш-су килде. Сабирҗан мәзин гадәтенчә кунакларга аш бүлде, бәлеш кисте. Солуның аш-суга осталыгын мактый-мактый бик тырышып кунакларны сыйлады. Аштан соң яшьләргә тыныч, бәхетле тормыш теләп өйләренә таралыштылар. Аннары ирләр урынын хатыннар алды. Аларга да аш ашатып чәй эчерттеләр, бигрәк тә Саҗидәнең апалары тырышып йөрде. Алар үзләрен үз туйларындагы кебек хис иттеләр. Туй үпкәсез булмас димәкәл, ләкин бу юлы алай булмады. Кич белән Йосыф карт йортына никах түшәге әзерләү һәм кызны киендерү өчен Саҗидәнең дус кызлары җыелды. Дөрес, кызның туй өчен дип атап тектергән күлмәге дә, яңа түшәге дә юк иде. Шулай да барысы да йола кушканчы әзерләнде, Саҗидәгә иң яхшы киемнәрен кидерделәр. Сәкегә йомшак түшәк җәеп, яшь кияүне алырга ат җибәрделәр. Бу вакытта Миңлебайлар йортында яшь кияүне кыз янына озатырга әзерлиләр иде. Егетләр Сафаны бәйрәмчә киендереп, биленә кызыл билбау будырдылар. Билбау учларын кыз шиша алмасын дип суга чылатып, бик каты төйнәп-төйнәп эчкә яшерделәр. Караңгы төшеп күз бәйләнгәч, көтелгән ат та килеп җитте. Кунаклар ашап эчтеләр, яшь кияүне алмага килгән кучерны сыйладылар һәм ниһаять юлга җыендылар. Иң беренче булып ишеккә Сафа китте. Улым, караны, җибеп торма, хатының аягыңа басмасын. Бүрегеңне дә сакла, башыңнан алып кимәсен, дип калды Патый. Безнең солдат үткен ул бирешмәс, диде кайсыдыр. Борыннан калган йола буенча, әгәр кыз беренче кавышканда иренең бүреген алып башына кисә яки аягына басса, гаиләдә ул баш булып, ирне үз кулында тотачак имеш. Шуңа күрә ир моңа юл куярга тиеш түгел. Шулай да, әгәр кыз алай эшли калса, егет ырымны кайтарыр өчен шундук хатынына сугарга тиеш. Йосыф картларның ишек төбендә бер малай басып тора иде. Малай Сафаны: «Ишек бавы 1 алтын, безнең апай 1000 алтын», дип җыр такмаклап каршы алды. Сафа аңа акча тоттырды. Шуннан малай ишекне ачты. Сафа дога укып, бусагадан эчкә узды. Мунча кебек эссе итеп ягылган өй эче буп-буш. Мич кучкарында Әкрәм карыйлардан алган 5ле лампа янып тора иде. Ситсы чаршау артыннан Саҗидә йөгереп чыкты. Күрештеләр. Яшь кияү тиз генә ишек катындагы бүкәнгә утырды да хатынына аякларын сузды. Саҗидә ике куллап аның итекләрен салдырды. Кияү бүкәннән тора башлауга, кыз аның бүрегенә үрелде. Ләкин Сафа уяу иде. Шундук кызның кулын читкә этеп җибәрде. Бүреген үзе салып, чигә элем дип борылуга, шәя кыз аның аягына китереп басты. Сафа җиңелеп каласы килмичә, Саҗидәнең яңагына сугып җибәрде. Саҗидә әз генә дә рәнҗемәде моңа. Ырымы шундый икәнен белә иде ул. Тиз генә Сафа янына килеп, билбавын шишәргә кереште. Шиләнеп беткән төенне кулы белән генә шиша алмаслыгына ышангач, иелде дә тешләре белән йолыккаларга тотынды. Кыз билбауны тиз генә шишеп ташлап, бик канәгать төс белән сәке почмагына ыргытты. Намазлыкка икәү янәшә басып, намаз укып алдылар һәм әзерләп куйган табынга килеп утырдылар. Яшь кияүләрнең булышчысы итеп куелган күрше хатыны өйгә кереп тирәли күз йөртеп чыкты. Бөтен нәрсә үз урынында икәнен күргәч, кияү белән кызның икесен генә калдырып, яңадан чыгып китте. Иртән торгач, Сафа урынын җыярга киләсе кызлар өчен дип мендәр астына 1 сум көмеш куйды. Кияү белән кыз мунчага киттеләр. Сафа анда да тәрәзә төбенә 1 сум акча куйды. Чәй янына күршеләрдән кайнар коймак керттеләр. Тәлинкәне хуҗаларына 1 сум көмеш салып кире кайтардылар. Яшь кияүләрне күрергә килүче кунакларга да бүләкләр тиде. Кичкә таба инде Сафа яшь хатынын үзләренә алып китте. Миңлебайларның өй эче тулы хатын кыз иде. Бар да яшь кияүләрне каршы алырга җыелган иде. Бу туй әнә шулай бернинди үпкә талашсыз узды. Йосыф картның төпчек кызы 5 апасын калдырып кияүгә чыкты. Менә туй итеп күңел дә ачтык. Саҗидәне бөтен шартын китереп кияүгә бирдек, диде дуслары. Сафа солдат Йосыф картның төпчек кызын ябыштырып алды, дип сөйләнде дошманнары. Патый килен төшергән беренче көннәрдә үк
Саҗидәгә үзенең карашын болай дип белдерде: «Өлкән киленем киңәшчем, кече киленем көндәшчем», – диде. Сафадан күреп, Фәхри дә Сәләхиләргә яучы җибәрде. Сәләхи бер сүзсез кызын Фәхригә бирергә риза булды. Шулай итеп, Сафа туеннан соң берничә көн үткәч, Фәхри туен ясадылар. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Уникенче бүлек. Югалган уймак. Апаз авылыннан Керәшен Максим дигән бер тегүче бар иде. Ул бер кыш эчендә унлап авылны йөреп чыга, йорттан йортка күчеп, үзен чакырган авыл агайларына кием тегә иде. Кайбер елларны ул ерак авылларга яз җитеп, чикмән, туннарның кирәге калмагач кына барып чыга. Әмма Максим кайчан килсә дә, аны дөнья чаклы эш көтә иде. Мәүлә Кылыдагы бөтен тегү эшен Җиһан үз кулына алганнан соң, Керәшен Максим бирегә сугылмас булды. Ләкин Җиһан абыстай булып, балалар укытырга керешкәч, Максим бу авылга яңадан килеп, авыз эченнән генә ниндидер моңлы бер көй көйли, халыкка тагы кием тегә башлады. Бер вакыт кыш көне Миңлебай Сафасы солдаттан кайтканчы, Максим Мәүлә Кылы авылына килеп, Әкрәм карыйларга урнашты һәм аларның бөтен гаиләсе өчен кием салым тегәргә кереште. Әкрәм карый Керәшенгә өске каттан урын биреп, аның белән бер һава сулауны хурлык дип санады. Аскы катта иртәдән башлап Җиһан абыстайның укучылары сабак укый иде. Шуңа күрә Максимны мунчага гына урнаштырырга туры килде. Төскә биткә Максим үзенә бер төрле котсыз бер кеше иде. Җыерчыкланып беткән кечкенә генә йөзендә чамасыз зур борын, борын тишекләреннән борын тәмәкесе исни саргаеп беткән төкләр тырпаеп тора. Кайчандыр зәңгәр булып, хәзер төссезләнеп калган күзләре дә зәгыйфь бер саз чәчәген хәтерләтә. Әсирәк сакалы берничә бөртек сүскә охшый. Авызы дәү, иреннәре салынып, берничә сынык теше күренеп тора. Елаган балаларны Максим белән куркыту, сискәнеп йокысыннан уянган кешеләрдән «Төшеңгә Максим агай кердеме әллә?» дип сорау гадәткә әйләнгән иде. Чынында исә бу котсыз карт инсафлы, юаш бер кеше иде. Көн озын ул тегү тегеп утыра. Имән бармагына тишекле уймак киеп алган сөякчел кулы ялт-ялт итеп тукыма кисәге өстендә йөри. Менә бүген дә Максим салкынча ак мунчадагы тар сәке өстендә Әкрәм карыйга кара сатиннан чалбар тегеп утыра иде. Тышта тәрәзә катында кар шыгырдаганы ишетелде. Чыпта белән тышланган тәбәнәк ишек ачылып китте. Максим сәке өстенә җәйгән киез астына тиз генә кулын тыгып, аннан кайышланып беткән иске түбәтәен алды. Түбәтәйне башына киеп өлгерүгә, ишектән иелеп, Әкрәм карый килеп керде. Максим белән исәнләшеп, сәке кырыена утырды. Бала-чагалы, хәтта терлек тулган шау-шулы өйләрдә дә эшләргә күнеккән тегүчегә мунчада бер ялгызы күңелсез иде. Берәрсенең килгәнен түземсезләнеп көтеп утыра иде ул. Шуңа күрә Әкрәм карый кергәч, шундук Алла турындагы үзе яраткан темага сүз башлады. «Менә мулла абзый», – диде ул, – «син аракы эчәргә кушмыйсың. Аракы эчү язык дисең. Эчә торган кешеләрне теге дөньяда тәмук утында яндыралар дисең. Ә менә безнең поп әйтә, аракы эчкән өчен берни булмый ди. Ул үзе дә эчә, безне дә тыймый. Ул әйтә, бисмилла әйтсәң, яки башыңа түбәтәй кисәң генә тәмук утында яначаксың ди. Әй, синең побаң ни белә ул? Теге дөньяда ниләр буласын ул каян белсен? Синең ул побаң кафир бит. Җәннәт белән тәмукның ни икәнен, анда кемнәр эләгәсен белсә, ул үзе әллә кайчан мәңгелек тәмук газабыннан котылырга тырышыр иде. Чын дингә ышаныр иде. Үзе тәмук кисә ул, менә шул. Кыямәт көне нинди буласын каян белсен ул? Бәлки, ансы шулайдыр да. Без инде надан кешеләр, каян белик, диде Максим. Тик менә миңа кай вакыт сез дөрес сөйлисез кебек тоела. Кай вакыт поп дөрес кебек, кай вакыт сезне дә попны да аңламассың. Тәүбә диген Максим агай. Нигә? Әллә алай әйтергә ярамыймы?
Ярамый, Максим агай, ярамый. Попның бөтен сүзе ялган, гөнаһ сүз. Кәфир бит ул. Ул дөресен әйтсә дә, барыбер аның сүзенә ышанырга ярамый. Ә инде безнең мөэмин мөселман дине турында шундый сүз сөйләү бөтенләй дә ярамый. Кем белә бит, бәлки, чыннан да шулайдыр, мулла абзый. Бөтенесен дә каян белеп бетерәсең? Укыган кешеләр ни әйтсә, без шуңа ышанырга тиеш инде. Менә әйтик, мисалга мине алыйк. Мөселманнар арасында яшәгәндә, мин бисмилла да әйтәм, түбәтәй дә киям, мәчеткә дә йөрим, әммә чиркәүгә дә баргалыйм. Кайчагында безнең поп та акыллы сүз әйтеп куя бит. Астагфирулла. Бөтенесен дә каян белеп бетерәсең? Поп әйтә, Алла ул безнең атабыз ди. Шулай булгач, мин болай дип уйлыйм. Без укыган дугаларны Ходай үзе белер, дөресен үзе кабул итәр. Амин, диде карый. Тик безгә андый сүзне сөйләшергә ярамый. Әйдә, башка бер күңеллерәк нәрсә турында сөйләшик. Әйдә, ни турында сөйләшик соң? Попны ничек кыйнаганыгызны сөйләле. Аны сөйләдем бит инде. Тагы бер тапкыр сөйлә. Кара сине, ошап киттемени? Ошады шул, Максим агай. Бик кызык бит. Ярый алайса, синеңчә булсын. Максим җеп очларын ашыкмыйча гына кайчы белән кисеп, инәсен күлмәк изүенә кадап куйды да, кесәсеннән сөяктән ясалган тәмәке савытын чыгарды. Сул кулының тырнагы өстенә бер чеметем тәмәке салып, шуны борыны белән ышылдатып суырды да, берничә тапкыр төшкереп куйды. Шуннан соң мичтә утлы күмер өстендә кызып утырган үтүкне алып, аның төбенә төкергәләп карады һәм чалбар балакларын үтүкли сөйләп китте. Моннан бер 10-15 ел элек, син безнең якларга кайткан гына чакта, яз көне гадәтемчә тегүдә йөреп өйгә кайттым. Әти мин югында сеңлем Марфаны күрше егете Митригә кияүгә биргән. Туйга бөтенесе әзер. Үзең дә беләсең инде, безнең авылда элекке бабаларыбыз шикелле чын мөселманнар да, бөтенләй православныйлар да бар. Поп кенәгәсендә православный, мулла кенәгәсендә мөселман булып исәпләнүчеләр дә байтак. Без дә, Кода буласы Микулай да әнә шундый кешеләр. Поп безнең әтине Тимофей дип, сеңлемне Марфа дип йөри, ә мулла әтине Гыймади, мине Мәхсүм ди. Ә сеңелне үз кенәгәсенә Мәрфуга дип язып куйган. Микулай коданы мулла Нугман дип, булачак кияүне Мурат дип атый. Безнең ише кешеләрне авылда 2 динле дип йөриләр дә. 2 динлеләрнең баласы туса, яки берәр кешесе үлсә, яки туй итәселәре булса, иң элек мулланы чакыралар. Ул яңа туган балага исем куша, үлгәнгә Коръән чыга, егет белән кызга никах укый. Шуннан ары гына инде чиркәүгә китәләр. Без дә башта мулланы чакырып никах укытырга, аннар икенче көнне генә егет белән кызны чиркәүгә алып барып никахларга ниятләдек. Туйда утырабыз шулай, мулла да бар, картлар да. Карасак, пүнәтәйләр ияртеп поп килеп керде. Әллә нинди сүзләр әйтеп, Микулай коданы сүгәргә тотынды. Муллага да тел тидерде, безне мыскыллап көлде, куркыткан булды. Әти белән Микулай кода, туйны бозма, батюшка, яшьләр чиркәүгә иртәгә үк барырлар, теләсәң нишләтерсең дип әйтеп караганнар иде дә, поп колагына да алмый. Тагы да кызып китте, әшәке сүзләр әйтеп сүгенә, төкерекләрен чәчә башлады. Шуннан мулла да түзмәде. Ягез картлар, шушы шакшы поптан динебезне хурлатып торабызмы ди. Картлар шаулашырга тотындылар. Попка: "Безнең туйда синең ни эшең бар? Һәр якшәмбе көнне чиркәүгә йөрибез бит инде. Сиңа тагы ни җитмәгән? Безнең эшкә тыкшынма, бар, кит", дип кычкырдылар. Ә поп аның сайын тузына, бер дә басылыр чамасы күренми. "Мин ди, патшаның боерыгын үтим ди. Ә сез әнә нәрсә дисез? Ярар, мин сезне тыңлату чарасын табармын", ди. Халыкның да ачуы килде. Арадан берсе: "Эх син, мир белдергәч, безнең өстән әләкләмәкче буласың әле", дип сикереп торды да, попны чәченнән тотып алып идәнгә ягып салды. Пүнәтәйләр чыгып чаптылар. Шуннан безнең кан кызып китте, ачу кузгалды. Туй бозылды. Поптан ачуны аласы килде. Кунаклар попка ябырылып тотындылар тукмарга. Картлар көчкә туктаттылар. Ну, шуннан ачу басылган кебек булды инде. Попның битендәге каннарны юеш чүпрәк белән сөрттек тә, арбага салып өенә озаттык.
Икенче көнне Митрий белән Марфа чиркәүгә барырга җыендылар. Капкадан чыгып та җитмәделәр, карасалар, урам буйлап Десятский килә. Һәр йорт каршына туктап, «Становой килде, җыенга барыгыз!» дип кычкыра. Без аны бөтенләй уйламаганда идек. Шуннан каравыл өенә җыелдык инде. Становой тузыпмы тузына. Бу ни иткән хәл бу ди? Бунт ясарга уйладыгызмы ди? Һич тә алай түгел, ваше благородие, берәүнең дә бунт ясарга җыенганы юк ди картлар. Алайса ник попны кыйнадыгыз ди? Аны беркем кыйнамады, ваше благородие. Ул үзе тиктемалга тавыш чыгарды, диләр. Безнең җавап Становойга ошамады. Бунтовщикларны яшереп калмакчы буласызмы әле сез ди? Попны кыйнаган кешеләрне хәзер үк миңа китерегез. Юкса һәр кайсыгызны 10 тапкыр чыбык белән суктырам ди. Ваше благородие, поп үзе җанҗалчы булгач, халык гаеплемени, ди шунда бер крәшен карты. Становой аяк тибеп кычкыра моңа. Каракның бүреге янамы? Менә кем икән бунтовщик ди. Стражникларга: "Тотыгыз шул картны, аякларын бәйләп 20 таяк ашатыгыз әле" ди. Стражниклар моны тотарга өлгермәделәр, икенче бер карт, мөселман карты: "Җәмәгать, гаепсез кешегә җәза биргәнне карап торабызмы инде?" дип кычкырды. Халык шуны гына көткән диярсең. Җыен халкы дөрләп янган коры салам шикелле кабынып китте. Картны стражникларга бирмәделәр. Становой халыкны тынычландырмакчы булган иде дә, кая ул сиңа? Аның саен катрак шаулаша башладылар. Беркемне тыңламый, һәркем үзенчә акыра. Күсәкләр күтәрә башладылар. Становой эшнең кая таба барганын сизде дә, каравыл өеннән чыгып сызды. Стражниклар тиз генә атларына атландылар. Становой тарантасына утырды. Халык инде кулына таш ала башлаган иде. Шуннан кучер атларга сугып җибәрде дә, җан фәрманга чаптырып киттеләр. Картлар кич җиткәнче шаулаштылар. "Алай эшләргә кирәкми иде", диделәр берәүләр. Икенчеләре Становой белән стражникларны исән-сау җибәрүләренә үкенделәр. Урап алып, әйбәтләп тукмарга иде үзләрен. Барыбер баштан сыйпамаслар. Барыбер команда китертеп, чыбык белән суктырырлар. Аларны шундук үтерергә иде. Аннары җәзасын алсаң да гәрлеге булмас иде, диделәр. Шуннан 2 көн узды. Поп өеннән чыкмады, хәтта чиркәүгә дә бармады. Безнең Марфа белән Митрий никахланмый калдылар. Бөтен авыл башка бәлә килгәнне көтеп тынып калды. Максим шул урында хикәясен өзеп, суынган үтүген утлы күмер өстенә илтеп куйды. Шуннан соң ни булды? Сөйләп бетер инде, Максим агай. Ни булганы билгеле инде, диде карт теләми генә. Бер атнадан авылга 1 сотня солдат белән начальство килеп төште. Стражникларын ияртеп Становой да килде. Шуннан сорау ала башладылар. Мулла белән теге крәшен картын, аннары тагы берничә кешене богаулап, Себергә озаттылар. Безнең Марфа белән Митрийне монастырьга яптылар. Попның әләкләве буенча 50ләп кешене чыбык белән суктырдылар. Айрып тормадылар, православныйларга да, мөселманнарга да бер тигезләкте. 2 динлеләр дә өлешсез калмады. Әти белән Микулай кодага 15 чыбык ашаттылар. Максим уйга бирелеп тынып калды. "Менә шулай, мулла абзый", диде ахырда. Марфа белән Митрийне 3 ел монастырьда ябып тоттылар. 1 елдан әти үлде, гүргә салганда да аркасындагы камчы эзләре бетмәгән иде әле. "Менә мин һаман ыгыр-шыгыр йөрим әле. Менә кара, мулла абзый", диде Максим кинәт җанланып китеп. Тиз генә күлмәк итәген күтәреп, Әкрәм карыйга буй-буй камчы эзләре төшкән аркасын күрсәтте. "Менә ул тамгалар. Шул елдан калды. Бер миндә генә түгел, мондыйлар бик күп." "Алай, син инде, Максим агай, балаларыңны ярты юлда калдырма. Үзең исән чакта аларны бераз укыт, дөрес юлга бастыр." "Бик ярар иде дә. Минем үзем өчен 2 диндә бер. Ә менә балаларны мөселман итәсе иде. Малаеңны миңа китер", диде Әкрәм карый. "Коръән сүзе өйрәтермен үзенә. Әгәр инки кыса башласалар, мәзингә хезмәтчелеккә бирдем диярсең. Алла боерса, ул баш тартмас, сүземне тыңлар." Максим чалбарның соңгы күкләвен алып, Әкрәм карыйга сузды да: "Мә, мулла абзый, чалбар булды. Моны киеп намаз укыганда мине дә догаңнан ташлама", диде. Шуннан соң сәкегә менеп утырды. Әкрәм карый яңа чалбарын тотып ишеккә юнәлде. Шул вакыт Максим аны туктатып: "Туктале, мулла абзый, чалбарны бир әле", диде. Чалбарны селеккәләп карады да карыйга кире бирде.
Үзе сәкедә яткан чүпрәк кисәкләрен актарырга кереште, хәтта киезне дә ачып карады. «Ни җуйдың?» – дип сорады карый. «Уймагым каядыр киткән. Әле генә шушында иде. Әй, хәтер дигәнең...» Җиһан абыстай аны чәйгә чакырды. «Әллә кая китмәс, табылыр әле», – дип, Максим үз-үзен юатты. Уймакны эзләүдән туктап, иңенә бишмәтен салды, ялан аякка гына киез итеген киде дә аш өенә чәй эчәргә керде. Әкрәм карый намаз укырга дип өске катка менеп китте. Әкрәм карыйлар йортында Мөбин ахун заманыннан калган пыяла шкаф бар. Шул шкафның эченә төрле зурлыктагы чынаяк, тәлинкәләр, калай чәйнекләр тезеп куелган. Әкрәм карый шул чынаяклардагы Кытай сүрәтләренең башларын пәке белән әйбәтләп кырып чыкты. Мөселман кешенең өендә кеше сүрәте булырга тиеш түгел. Мөэмин мөселман намаз укыган чагында сүрәтләргә карап баш имәс бит инде. Эшсезлектән эче пыша башласа, Әкрәм карый гадәтенчә сабый бала кебек мавыгып, савытларны күчергәләргә керешә. Намазлыкка намаз укырга утырган саен, ул яраткан шкафына һәм шундагы башсыз кытайларга күз салмыйча калмый иде. Менә бүген дә ул өстенә камзул, башына бохар кәләпүше һәм яңа гына тегелеп беткән чалбарын киде дә, намазлык җәеп, өйлә намазын укырга җыенды. Беренче тапкыр сәҗдәгә китүендә үк ул, урыныннан сикереп торып, гөрселдәп идәнгә ауды һәм «Алла!» дип кычкырып җибәрде. Тавышка күрше бүлмәнең кызлары йөгереп керде һәм аскы каттагы әниләрен чакырып, идәнне шакырга керештеләр. Җиһан абыстай йөгерә-йөгерә өске катка менеп китте. Капкан икмәген чәйни-чәйни, аның артыннан Максим да йөгерде. Алар менеп җиткәндә, Әкрәм карый уң аягыннан оегын салган, чалбар балагын тездән югары күтәргән, үзе чырайын сыткан, йөзен җыерган иде. Аның тездән түбәнрәк боты уелып, чиккән намазлыкка кан тамгалаган. Янында куркуга төшкән балалары басып тора иде. Җиһан абыстай өлкән кызына ару чүпрәк китерергә кушты. Үзе җәһәт кенә мич өстенә пәрәвез алырга менеп китте. Яраны тиз генә бәйләп куйдылар. Җыены бергә чалбарны җентекләп карагач, тез турысында ишлек астыннан ниндидер каты әйбер таптылар. Чалбарның җыен сүтеп карасалар, шак каттылар. Анда Максимның әлеге югалган уймагы кереп калган иде. Әнә шул нәрсә карыйның тезе яралануга сәбәп булган. «Эх син, килбәтсез аю!» дип, Әкрәм карый Максимга ябырылды. Уймагын җый арасына кыстырып калдырганда, шуны сәке өстеннән эзли. Былай кешене гарип итүең бар ич. Максим борчуга төшеп, дәшми генә тора бирде. «Я ярар, куркырлык берни дә юк, төзәлер. Ямаулыгы үзендә. Андый гына хәл була инде», – диде Җиһан, тегүчегә ярдәмгә килеп. «Әйе, мулла абзый, кеше ялгышмый тормый инде», – диде Максим каударланып. «Гаеп миндә. Бер үк гафу итә күр, ачуланма инде. Малаемны китерермен», – дип тә өстәп куйды, аннары көтмәгәндә генә. «Ярар, яхшы ниятең өчен кичерәм. Улыңа хәбәр иттер, килсен», – диде карый. Алдагы базар көнне Максим авылдашларын очратып, шулар аркылы улын Мәүлә кылыга чакыртты. Күп арада узмады, Әкрәм карыйлар йортына чиркәү кенәгәсендә исеме Яков дип, ә мулланыкында Якуб дип язылган 15 яшьлек крәшен малае килде. Ул мөселманча сабак укый башлады. Әкрәм карый мәзин белән сөйләшеп, хезмәтчене Сабирҗаннарның бәрәннәр һәм бозаулар белән бергә батраклары тора торган кара өенә урнаштырды. Шулай итеп, мәзингә бушлайга хезмәтче килде. Әкрәм карый да, Сабирҗан мәзиндә законга сыймый торган бу эшләрен Шәмси муллага әйтмәделәр. Шуның белән аның кулына кирәк чагында алар арасындагы гомерлек көрәшне хәл итүдә зур роль уйнарлык көчле корал бирделәр. Миңлебай Сафасы Саҗидәгә өйләнгән кышны Крәшен Яковның укый башлавына 3 ел тулган иде инде. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ил тыныч чакта. Унишенче бүлек. Миңлебайлар ырыуы чапаны. Авыл бөтен ямьсезлеге пычрагы белән кардан ачылып калды. Кыш чыкканчы тагы да искерә,
карала төшкән, кыйшайган өйләр күңелсез булып утырып торалар. Җил белән саламы каерылып очкан абзар түбәләре аждаһа теше шикелле ыржаеп калганнар. Кыш буе ягылган салам көлләре ишек алларында кара өем булып өелеп торалар. Авыл читенә чыгарып түккән тирес өемнәре кояш җылысында эри-эри яман сасы ис таратып яталар. Яртылаш сүтелеп ягылган читән калдыклары мыскыллап көлгәндәге төсле ыржаеп торалар. Түбә очларына бала-чага каккан уенчык тегермәннәр бер якка янтаеп, җилдә әйләнмәс булганнар. Авыл халкы инде язгы пычракта кигән күтәрмәле чабаталарының күтәрмәләрен алып ташлаган. Дәррәү килгән яз сулышы астында иң соңгы кыраулар да бетте. Кыш чыкканчы ябыгып калган сыерлар тире асларыннан укра чүпләгән кош-кортка сыртларын куеп рәхәтләнеп басып торалар. Җир кардан арчылган төшләрдә яңа чирәм шытып чыккан. Тик анда-санда чокыр һәм үзәннәрнең кояштан ышык якларында пысып калган, чылтырап ватыла торган юкабыз белән капланган кар өемнәре генә узган кышны хәтерләтәләр. Әмма алар да көнләп түгел, сәгатьләп йөри. Дымлы кара җир ачыла бара. Кышкы озын төннәрдә чыпта сугып, эш кулларын кыштан ук әсма белән мәзингә саткан ярлылар да бөтен кеше белән бергә яз килүенә сөенәләр. Бай йортларда тормыш кайнап тора. Киндер күлмәкле ярлы балалары бөкрәеп мунчала аерып утырганда, бай балалары яз алып киләчәк рәхәтләрне уйлап, җылы юрган астында хыялланып яталар. Төннәр буе йокламаганга күзләре шешенеп эренләгән ярлы балалары стан өстенә өелеп, өлкәннәргә чыпта сугышканда, алсу яңаклы бай малайлары ат тирәсендә кайнашып, атларның ялларын, койрыкларын тарыйлар. Аларга төрле төстәге тасмалар үреп, ат ярышына әзерләнәләр. Сабан туе алдыннан аяз матур язгы бер көн иде. Кояш инде көнбатыш якка авышып бара. Көндезге җылы сүрелеп, көн салкыная, томан төшә башлаган иде. Көн буе армый-талмый оялары тирәсендә мәш килгән сыерчыклар сайрауларыннан туктап ояларына кергәннәр һәм йоннарын кабартып, салкын төн чыгарга әзерләнгәннәр. Морҗалардан аксыл төтен күтәрелә. Урамнан шаулашып-чырылдашып, чүпрәк тасмалар белән бизәлгән көр атларга атланып, малайлар чабышып уздылар. Алар сабан туендагы ярышка ат аягы яздыралар иде. Морҗалардан бөтерелеп төтен күтәрелә, өйләрдә суган кабыгы кайнатып күкәй буйлар. Бөкре ямсыз суканы хөрмәтләп, халык бәйрәмгә әзерләнә иде. Кояш чыгып та җитмәстән, малайлар урамга сибелешеп, йорт борынча күкәй җыеп йөри башладылар. Аларга кызлар да кушылды. Кояш чыгып, җылы нурлары җиргә төшә башлаганда, бөтен авыл инде аякка баскан, бәйрәм ыгы-зыгысында кайнап тора иде. Егетләр көрәшкә, йөгерешкә әзерләнәләр. Бер ишләре сөйгән кызлары белән күрешергә вәгъдәләшәләр иде. Кыш буе чыпта суккан кешеләр станнарын чыланга чыгарып, көзеннән үк сүтелгән сәке такталарын кире үз урыннарына кертеп куйдылар. Урамда төркем-төркем булып үсмер малайлар җыелышканнар. Алар җирдә күкәй тәгәрәтеп уйныйлар. Ике түбәтәй эченә чүбек тутырып теккән туп белән тезелешеп торган күкәйләрне бәреп аударалар. Күкәйләре булмаган балалар читтәрәк торып, авыр туп тиеп ваткан күкәйне тиз генә эләктереп алалар да, кабыгын, тузанын әйбәтләп чистартып та тормыйча авызларына кабып җибәрәләр. Урам тыкрык башларында зурлар җыелышып, ашыкмый гына гәп сатып торалар. Менә урам очында атка атланган ике кеше күренде. Берсе өстенә сөлге, ашъяулык, тастымал, намазлык чапаннар элгәне яшь егет. Икенчесе сакалы чалара башлаган урта яшьләрдәге бер куштан иде. Алар һәр йорт каршысына туктап, сабан туенда җиңүчеләргә бүләк итеп бирү өчен берәр нәрсә чыгаруларын сорыйлар. Чыгарган әйберне рәхмәт әйтеп алгач, аны билләренә урыйлар яки ат муенына бәйлиләр дә алдагы йортка таба китәләр. Әлеге ике атлыны күргәч, малайлар уеннарын ташлап, әйбер җыючылар артыннан ияргән төркемгә кушылдылар. Бала-чага чыршу килеп, атларның борын төбендә үк урала иде. Вакар белән генә сөйләшеп торган җирдән сүзләрен бүлеп, алар артыннан алалар да иярде. Төркем Миңлебайлар йорты янына килеп туктады. Бүләк җыючы куштан атыннан төшмичә генә кычкырып сәлам бирде. Шундук ишектән Сафа йөгереп чыгып, куштанга баш-башы чиккән озын сөлге сузды. Әллә нинди бизәкләр төшереп, нечкәләп чиккән бу матур сөлгене күргәч, бала-чага сокланып шаулаша башлады. Бу сөлге Саҗидәнең сабан туена дигән бүләге иде. Ләкин бүләк җыючы куштан сөлгене Сафа кулыннан алырга ашыкмады. Бөеренә таянды да,
тирә юнендәге бөтен кеше ишетсен дигәндәй кычкырып: «Сезнең кебек Миңлебай карт токымы өчен мондый бүләк кенә аз. Менә дигән итеп, бөтен йоласын китереп, авылда бер дигән кызга өйләндең, ә үзең нибары бер сөлге бирәсең. Кызны ябыштырып алган шикелле. Болай булмый, Әхмәт Сафа. Миңлебай карт оныкларына болай килешми. Халык сездән чапан көтә, шулай бит?» – диде иптәшенә карап. Анысы әйе шулай дигәндәй сүзсез генә баш какты. Куштанның бу сүзе үзенә күрә көлеп әйтүе иде. Моның мәгънәсен олылар түгел, кешеләр дә сизде, Сафа да аңлады. Ул уңайсызланып кызарынып китте, шулай да сиздермәскә тырышты. Сүзгә каршы шаяртып җавап кайтарды да сөлгене яңадан Куштанга сузды. Ләкин тегесе сөлгене тага алмады. Җыелган халык кызыксынып Сафаны күзәтеп тора иде. Ә Куштан «Миңлебайлар ыруыннан бер чапан» дип үз сүзен куәтли бирде. Сафа аптырап сөлге тоткан кулын кире төшерде дә ашыга-ашыга өенә кереп китте. Өйдәгеләр барысы Куштанның сүзен ишеткәннәр иде. Сафаны бу уңайсыз хәлдән коткарыр өчен урамга Вафа да, Патый да чыкмады. Мич алдында эндәшми генә савыт-саба юып маташкан Саҗидәне Патый ачуы килеп, әллә нинди әшәке сүзләр белән тиргәп тора иде. Сафа өйгә кереп: «Нишлибез инде хәзер?» – диде. «Менә гел шулай була ул», – дип ябырылды аңа Патый. «Олылар сүзен тыңлый белмәсәгез, менә хәзер мыскыл иткәнне күтәрә белегез. Хөрмәтле Миңлебай карт ыруын мәсхәрә итүе берни дә түгел иде сезгә. Менә хәзер түзегез инде. Әнә ул шуның җимеше инде. Я ничегрәк соң? Бик күңеллеме? Җитәр инде, әнкәй, вакыты ул түгел. Урамда халык көтеп тора. Нәрсә дип әйтик, нишлик?» – диде Вафа, аның сүзен бүлеп. «Чәнчелеп китегез. Хәзер генә утырып, чапан тегеп бирә алмыйм ләбаса мин», – дип кычкырды Патый. Сафа өмет белән абыйсына карады. Вафа исә мыскыллыгына көлеп: «Бик булган егет ич син. Бар, Бохарага барып, чапан алып кайт», – диде. Тыштан: «Әхмәт Сафа, чапаның әзерме?» – дигән тавыш ишетелде. Аз гына да көттергә ярамый иде. Сәке түрендә дәшми-тынмый тәсбих тартып утырган Зөһрә карчык сүзсез генә киштәгә таба үрелде. Киштә астында зур кадакта мәрхүм иренең бердән-бер истәлеге – Миңлебай картның төсе уңып беткән чапаны эленеп тора иде. «Мә, улым, чыгарып бир», – диде карчык калтыранган куллары белән чапанны сузып. «Тынычлансыннар. Бу кадәр намуссызлыкка мәрхүмнең җаны рәнҗемәсен». «Ай-ай-ай, нинди юмарт, әйтәсе дә юк», – дип тезеп китте Патый көлеп. Вафа авыз эченнән нидер мыгырданып куйды. Сафа әбисе кулыннан иске чапанны алып, тиз генә урамга чыкты да Куштанга сузды. Куштан, чапанның Миңлебай картныкы икәнен күргәч, Зөһрә карчыкның нинди кадерле әйберен корбан итүен аңлады. Шулай да: «Бу чапан Зөһрә карчыкның туе елында сабан туена бүләк итеп әзерләнгән булгандыр әле. Ярый, бушлай биргән атның тешен карап тормыйлар», – дип сөйләнә-сөйләнә чапанны алып иптәшенә бирде. Егет чапанны җиңнәреннән тотып иңбашына салды. Шуннан соң алар Миңлебайлар йорты яныннан китеп бардылар. Халык төркеме дә алар артыннан иярде. Бүләк җыючылар күрше йорт янына җитеп туктарга да өлгермәде, Миңлебайлар өендә талаш чыкты. Ызгышны Патый белән Вафа башлады. Алар Зөһрә карчыкны артык юмартлыгы өчен ачуланырга керештеләр. Карчыкны яклап, сүзгә Саҗидә кысылгач, икәүләп аңа ябырылдылар. Әммә Саҗидә сүзсез калмады. Кайнанасына да, каенагасына да оста усал итеп җавап кайтара торды. Сафа өйгә килеп кергәндә, Патый Йосыф картны хурлый иде. Сафа да кызып китеп, хатынының туганнарын якларга кереште. Халык сабан туен бәйрәм итеп күңел ача. Ә Миңлебайлар йортында талаш кыза бара иде. Бер якта беренче булып юл куярга теләми, һәммәсенең теле шишелгән иде. Талаш шулай байтак узак дәвам итте. Халык инде кайсы атка атланып, кайсы җәяүләп кырга, уенга китеп бетте, ә Миңлебайлар йортында гауга һаман басылмады. Сафа: «Сезнең былай мәсхәрә итүегезгә бүтән түзеп тора алмыйбыз», – дип кычкырды да, ишекне шап иттереп ябып, өйдән чыгып китте. Саҗидә дә аның артыннан иярде. Мәйданны авылдан 2-3 чакрым читтәрәк басу янындагы болында оештырганнар иде. Кара тарантаска җиккән юртак атка утырып, Шәмси мулла килеп җитте. Әкрәм карый белән Сабирҗан мәзин бергә килделәр. Мәйдан уртасына озын кылга утыртканнар, шул кылгага чапан, сөлге, ашъяулыклар элгәннәр. Кылга тирәсендә өсләренә яңа бишмәт киеп,
билләрен бизәкле билбаулар белән буган куштаннар тулган иде. Менә көрәш башланды. Беренче булып көрәшкә балалар чыкты. Алар гайрәтле яшь әтәчләр кебек түгәрәк уртасына агылып чыгалар да бер-берсенә килеп ябышалар. Җиңелгәннәр тиз генә халык арасына кереп югала. Җиңгәннәре рәеп кенә көрәшергә яңа кеше чыкканны көтеп тора. Тора-бара балаларны үсмер малайлар, үсмерләрне үсеп җиткән егетләр алмаштырды. Аннары мәйданга чын көрәшчеләр чыкты. Көрәш кызып китте. Халыкның да кызыксынуы чигенә җитте. Аягына чабата, өстенә иске генә чикмән кигән һәм төп шикелле тәбәнәк, таза, сакаллы бер кеше үзенә каршы көрәшергә чыккан берен искиткеч җиңел күтәреп алып җиргә сала тора. Ул инде путасына унлап селгә кыстырган иде. Булар йыккан өчен алган бүләкләре. Ахырда бу көрәшче белән көч сынашырга теләүче кеше дә калмады. Халык: «Вафаны чыгарыгыз, Вафаны! Миңлебай Вафасын!» дип, моңа каршы торалырдай кешене әйтеп шаулаша башлады. Вафа шушы тирә-якта иң яхшы көрәшчеләрдән санала иде. Гадәттә ул кыстатып тормый, мәйданга үзе чыга торган иде. Бу юлы Вафа ашыкмады. Әлеге көрәшче көрәшергә кеше чыкканны көтеп, түгәрәк уртасына чүгәләде дә җиңнәре белән тирләгән битен сөрткәләргә кереште. Бу сакаллы көрәшче чит авылдан килгән иде. Беренче батыр булып ул калганда хурлыгы бөтен Мәүлә кылыга төшәчәк. Шуңа күрә мондый хәлгә берәүнең дә юл куясы килмәде. Сабирҗан мәзин үзенә чыпта суккан бер ярлыны көрәшергә кыстый башлады. Чыпта сугучы бу ярлы элеккерәк елларда бик таза кеше иде. Хәзер күп авыр эшләп хәлсезләнгән, шуңа күрә ул көрәшә башлау белән үк егыласын белеп тора иде. Ә мәзин һаман кыстый бирде. Үз сүзен тыңламаган кешедән Сабирҗанның ничек үч алганын әлеге ярлы бик яхшы белә иде. Шул сәбәпле ул кыюсыз гына мәйдан уртасына таба атлады. Көрәшчеләр билдән алыштылар. Беренче тапкыр көч куешуда ук чит авылныкы теге ярлыны баш өстенә күтәреп әйләндерде дә каты итеп баш аркылы ыргытып җибәрде. Чыптачы гөрселдәп җиргә килеп төште. Егучы тагын бер сөлгә алып, яңа кеше чыкканны көтә башлады. Халык: «Вафаны чыгарыгыз, Вафаны! Миңлебай Вафасын!» дип тагын шаулашырга тотынды. Вафа урыныннан кузгалмады. «Ничек була инде бу, Мөхәммәд Вафа? Авылыбызны шулай хурлыкка калдыртырсың микәнни?» – диде Шәмси мулла. Кемнәрдер Вафаны тотып алып, этә-төртә мәйдан уртасына кертеп җибәрделәр. Кире чигенергә юл калмаган иде инде. Көрәшчеләр билдән алышып, бер-берсенең көчен сынаган шикелле әкрен генә әйләнеп йөри башладылар. Сакаллы көрәшче кинәт талпынып, Вафаны кузгатып карады. Вафа бирешмәде. Беразга кулларын ычкындырдылар, аннары яңадан алыштылар. Икенче алышуда да тегесе дә, бусы да йыгалмады. Көрәшчеләр өченче тапкыр билдән тотыштылар. Вафа дошманының биленнән кысып алып, аны уңга таба каерды да, шундук искәртмәстән чын бер көч белән икенче якка ыргытты. Бу хәйләне көтмәгән. Шуның өстенә моңарчы ничәмә кеше белән көрәшеп арган Сакалбай җиргә барып төште. Халык кытырына башлады. Тамаша кылып торучылар шатлануларыннан үкерергә керештеләр. «Бәһәрәкалла!» – дип куйды мулла. «Көч тә бар икән үзеңдә!» – диде Әкрәм карый исе китеп. Бер кеше дә көтмәгәндә мәйдан уртасына тагын бер көрәшче чыкты. Бөтенесе шаккатып тынып калды. Бу кеше Миңлебай Сафасы иде. Баягы гауга ачуы белән ул бөтен халык алдында абыйсыннан үч алырга җыена иде. Вафа шаяртып кул гына селтәмәкче булган иде дә, алай итмәде. Үзенең көченә ышанып, Сафага таба китте. Билләрдән алыштылар. Вафа энесен бер талпынуда ук егып салырга чамалап карады, әмма Сафаның эчендә кайнаган ачуы көчен бермә-бер арттырган иде. Шуннан соң Вафа хәйлә белән алмакчы булды. Ләкин көрәшне маугып карап торган халык: «Вафа, хәрәмләшмә! Алдашма! Аяк чалма!» – дип кычкырды. Вафаның бая беренче дошманын йыккан хәйләсе бу юлы барып чыкмады. Сафа бу хәйләгә бирешмичә, үзе һөҗүмгә күчте. Баштарак аның да Вафаны йыгарга тырышуы барып чыкмады. Аннары ул кинәт сизелмәслек бер җитезлек белән абыйсын җиргә егып салды да күкрәгенә менеп утырды. Халыкның шаулашуы авылга чаклы ишетелгәндер. Вафа ачуы кайнап, әкрен генә җирдән торды да энесенә ташланды. Әмма куштаннар аңа яңадан Сафа белән алышырга бирмәделәр. «Булды, булды, хәзер ат чабышы башлана!» дип Вафаны читкә алып киттеләр. Шулай итеп Сафа беренче батыр булып калды.
Иртән бүләк җыеп йөргән теге куштан аны дәшеп алып: «Батырлыгың өчен ни бирик? Бабаң чапанын аласыңмы?» – дип сорады. «Миңа берни кирәкми. Чапанны әнә беренче килгән ат иясенә бирегез», – диде Сафа. «Киләләр, атлар килә!» дигән тавышлар ишетелде. Халык төркеме чайкалып-кузгалып икегә аерылды. Чабып килүче атлар күренде. Халык ачкан юлга муеннарын сәер генә сузган 3 чабышкы килеп керде. Малайлар атларның сыртына ятып беткәннәр. 2 куллап ялга ябышканнар. Башларына яулык бәйләгәннәр, битләренә ябышкан балчык кисәкләрендә ат өстендә тырык-тырык сикергәнне дә тоймыйлар. Атларын хай-хулап куа-куа, баганага беренче булып барып җитәр өчен ат өстеннән сикереп төшеп, үзләре йөгерергә әзер шикелле иде. Бер ат шаулашкан халык төркеменнән куркып туктады да чыгымчылый башлады. Һәм халык уртасындагы юлдан узасы урында тамашачыларны әйләнеп чабып китте. Ат өстендәге малай тезгенне каерып тотты. Ярсыган ат тыңламады. Бер урында таптанып торды да кинәт арт аякларын атып җибәрде. Малай ат өстеннән мәтәлеп егылып төште. Әммә шундук сикереп торды да, пычранып беткән битен күлмәк итәге белән сөртә-сөртә, иптәшләреннән калышасы килмичә баганага таба йөгерде. Атыннан төшкәнлеген, үзен башка атлар таптап китерлеген дә онытып, җан фәрманга чапканда, кемдер аны якасыннан эләктереп алды да читкә сөйрәп чыгарды. Халык шаугыр килеп көлде. Арттагы атларның килеп җиткәнен дә көтмичә таралыша башладылар. Куштаннар бүләгеләшергә керештеләр. Беренче 2 урынны күрше авыллардан килгән нәселле чабышкылар алды. Ат чаптыручыларга өр-яңа чапаннар бирделәр. 3нче урында Гыймады аты иде. Аңа Миңлебай карт чапанын бүләк иттеләр. «Бәхетле чапан булды бу. Бер аксакалдан икенчесенә күчте», – диештеләр. Бүләкләр өләшкәннән соң йөгерүләр башланды. Бу ярышка да иң элек балалар, аннары зурлар катнашты. Бүләкләрне өләшеп бетерделәр, халык тарала башлады. Халык белән бергә Сафа да авылга кайтып китте. Уеннарны ерактан, тау башыннан карап торган хатын-кыз төркеме эченнән ул Саҗидәне күреп, янына чакырып алды. Икәүләп Йосыф картларга киттеләр. Мәзиннең сүзен тыңламаудан куркып, мәйданга көрәшергә чыккан һәм кабыргасын сындырган теге ярлыны кемнеңдер арбасына салып, өенә алып киттеләр. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ил тыныч чакта. Он 9-нчы бүлек. Җәбраил фәрештә өстенә языйм менә мин аны. Саҗидә Миңлебайлар йортына килен булып төшкәч, Патый аңа үзенең мөнәсәбәтен болай дип белдерде. Килен кеше ким кеше, алабайга тиң кеше. Беренче көннәрдә үк ул киленгә баш булырга, аны үз кубызына биетергә тырышты. Әммә Саҗидә бу мыжгылдык кайнана кулында уенчык булырга теләмәде. Ул бөтен авыр, пычрак эшне бер караусыз эшли, ләкин урынсызга, нахакка кимсеткәнне күтәрми иде. Патыйның тиргәвенә каршы аның шикелле үк җавап кайтара һәм кайнанасының мәгънәсез боерыкларын берсен дә тыңламый иде. Сафаның туеннан соң 2-3 айда узмагандыр, бер көнне Патый сүз арасында гына әйткәндәй улына: «Хатыныңны аерып җибәрергә кирәк түгел микән, улым? Кызлар бетмәгән, теләгәнен сайлап алырсың», – диде. Шунда Сафа бүтән сүз әйтмәслек итеп өзеп җавап кайтарды: «Киленең яхшы булсын дисәң, үзең телеңне тый. Мин Саҗидәдән канәгать, аны аерырга исәбем юк», – диде. Шуннан соң Патый Саҗидәгә тагы да ешрак каныга башлады. Ара-тирә улына да тел тидергәләде. Аларның икесен дә уйнашта гаепле иде. Саҗидә мондый хурлау кагулардан ничек котылып, үзебез генә тынычлап яшәргә икән дип, көннән-көн ныграк уйлана башлады. Аның йогынтысында Сафа да шул турыда хыяллана иде. Миңлебайлар йортындагылар бер-берсенә капма-каршы булган 2 якка бүленде. Бер якта Патый белән Вафа, икенче якта Сафа белән Саҗидә иде. Сабан туе көнне чапан аркасында килеп чыккан гауга саламга ташланган утлы шырпы булып чыкты.
Ике арадагы дошманлык коры дары кебек кабынып китте. Бу талашның уты сөреме өйдәгеләрнең барысына да күчте. Шуннан соң инде Сафа белән Саҗидәгә бу йортта яшәрлек рәт калмады. Саҗидә түземсезләнеп көткән вакыт ниһаять килеп җитте. Җае чыкканда файдаланып калып, 1 минутта соңармыйча бүленүне таләп итәргә кирәк иде. Саҗидә моңа җай чыкканга бик сөенеп эшкә кереште. Аның фикере белән Сафа да килеште. Аларның башка чыгып, үз тормышларын кырып җибәрергә көчләре җитәчәк иде. Мондый зур эшкә тәвәккәлләгәнче, картлар белән әйбәтләп киңәшик дип, алар мәйданнан Йосыф карт йортына киттеләр. Йосыф карт төпчек кызының үз ризалыгыннан башка кияүгә чыгуы хурлыгын байтак вакыт оныта алмады. Шулай да Саҗидәнең йомшак теле, Сафаның картны хөрмәт итүе үзенекен итте. Сафа белән Саҗидә килеп кергәндә, Йосыфныкылар чәй эчеп утыралар иде. Карт аларны «Хуш киләсез, рәхим итегез» дип, ачык чырай белән каршы алды. «Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Фатыйма җиңги сау-сәламәтме?» дип сорады сылу карчык. «Җәһәннәмгә генә ылагасы бар», диде Саҗидә ачу белән. «Әстәгъфирулла тәүбә», диде әнисе, колакларына бармагын тыгып. «Өлкәннәр турында алай әйтергә ярамый, кызым. Кодагый ул синең кайнанаң, анаңның ахирәте», диде Йосыф карт. «Минем алда тел тидермәгез аңа», диде сылу, колакларыннан бармагын алып. «Син, әни, шулай дисең. Ә менә ахирәтең үзеңне әллә ниләр әйтеп хурлый, уйнашчы дип атый», диде Саҗидә. Бу сүз Йосыф картның күптәнге ярасына барып тиде. Сылу сискәнеп китте. Ул авыр гына сулады да, «Языгы үз башына төшсен. Минем гөнаһлы буласым килми», диде. Барысы да уңайсыз бер хәлдә калдылар. Беренче булып Сафа сүз башлады. Әнисе белән абысының кыш буена үзләренә көн күрсәтмәүләрен сөйләп бирде. Теге чапан аркасында килеп чыккан ызгышны да искә төшерде. Ахырда, «Моннан ары әнкәй йортында кала алмыйбыз. Сездән киңәш сорарга килдек», диде. Сылу карчык Саҗидәгә килен булгач күндәм, сабыр булырга кирәк дип сөйләнә башлаган иде дә бик тиз тынды. Йосыф карт уйга калды. Аннары катгый итеп әйтә куйды. «Мин кызымны кайнана типкесендә яшәр өчен үстермәдем. Тавыкчы бие түгел, әдәм баласы ла ул. Сез, балалар, үзегез кушылдыгыз. Анысы өчен Ходай алдында үзегез җавабын бирерсез. Әммә кимсенеп яшәвеш түгел. Бүленегез. Тазалыгыгыз булса, ач калмассыз. Миннән Фатыйха», диде. Сафа белән Саҗидәгә шул гына кирәк иде. Ничек итәсен картлар белән сөйләшкәннән соң, алар кайтып киттеләр. Саҗидә кайнанасы йортына, Сафа мәзин янына китте. Сабирҗан мәзин үзенең келәтендә чыпта сугучы берәүдән чыпталар кабул итеп ята иде. Шәң-шәң килеп, сикерә-сикерә өргән бәйдәге этне читләтеп, Сафа келәт ишеге төбенә килде, кычкырып сәлам бирде. Мәзин авыз эченнән генә мыгырданып, сәламгә каршы җавап кайтарды. Ул бик җентекләп, алдында яткан яңа чыпталарны тикшерә. Аларны берәм-берәм алып, келәт эченә ыргыта. Аннары дөрес санамадым ахры дип, шикләнгән кебек, яңадан алып чыга да яңадан саный. Һәм тагы келәт эченә ташлый иде. Шуннан соң ул чыпта сугучыдан: «Шушы гынамы?» дип сорады. «Җиткән, мәзин абзый. Булары белән дә күзләрем эренләп бетте», диде чыпта сугучы. «Юкны сөйләмә. Атна буена нибары 50ләп чыпта суккансың. Зарланган буласың тагы. Алайса эшләмә, мич башында гына ят». «Бик ятар идем дә, мәзин абзый. Балалар ашарга сорыйлар бит. Ул чагында инде тырышырга кирәк. Миннән мунчаланың иң яхшысын аласың. Ә үзең әдәм карамаслык чыпта китерәсең. Моңа кафир үлесен төреп, елгага ыргытырга гына була. Минем чыпталар башкаларныкыннан бердән начар түгел, мәзин абзый», дип куйды агай. «Башкаларныкыннан. Шулай булмыйча, менә бу мыгыл нәрсә бу? Чыптаны шулай сугалармы? Ефәк түгел бит ул, мәзин абзый. Ул мыгылларны мин ябыштырып куймаган ич. Мунчаласы шундый булгач нишлисең инде? Мунчаланы аны мин ясаганмы? Ходай аны үзе шундый иткән. Син оста булсаң, кытыршы мунчаладан да тигез итеп чыпта суга бел. Менә шулай инем». «Алайда тырышабыз инде, мәзин абзый, тик барыбер мунчаладан пыстау сугып булмый инде». «Булмый», диде мәзин аны үчекләп. «Булмаса, мунчала әрәм итәсе дә юк. Аны бушлай бирмиләр, акчага саталар.
10 ел буе минем эшемне яманламаган идең, хәзер ошамый имеш. Юкка рәнҗетәсең, Мәзин абзый. Ичмасам, Алладан курык, диде агай түзмичә. Телеңгә салынып торма. Алланы кем яхшырак беләдер, синме, минме? Чыптачы агай аптырап сүзсез калды. Йөзе агарынып китте. Мәзин киштәдән таушалып каралып беткән кенәгәсен алды. Аннары кадактан кирләнеп каткан иске чотан алып, шалт-шолт тимә сала башлады. Ахырында булай диде. Шушы чыпталар хакын чигергәннән соң, синең өстә 4 тәңкәдә 10 тиен иске әҗәтең кала. Янә дә узган атнада 2 чыптаң җитмәгән иде. Җәмгысе буладыр 5 тәңкәдә 60 тиен. Синең өстә 1 потта 11 кадак мунчала исәпләнә. Әҗәтең өчен җәйгә арыш урырсың, ә мунчаланы хәзер үк китер. Узган атнадагы мунчала бик чүпле иде бит. Анысын да минем өскә язарсыңмы инде, Мәзин абзый? Ха-ха, әйтте сүз. Җабраил фәрештәсенә языйммы мин аны? Ихтиярың, Мәзин абзый, теләсәң нишлә. Бер чыптаны ничек итеп 70 тиеннән саныйсың? Һич аңлый алмыйм. Аның базар бәясе дә 20 тиен генә бит. Үзең дә калага шул бәягә илтеп сатасың. Сатсамсың, анда синең ни эшең бар? Калада миңа акча бирәләр. Ә син нәрсә бирәсең? Бетле, хәерче. Тагы эш бир миңа, Мәзин абзый. Юк, бирмим. Эшли белмисең, синең күзең иренли. Мунчаланы бүген үк китергән бул. Ишеттеңме? Исеңнән чыгарма. Берәр пот кына булса да ын бир инде, Мәзин абзый. Эшләп түләрмен. Балаларны ашарына юк. Әнә Ходайдан сора. Мин сезгә бирә-бирә белеп беттем инде. Шулай да рәхмәтен ишеткәнем юк. Ел буе бөтен җәмәгатебез белән сиңа эшлибез, Мәзин абзый. Алайда тамагыбыз туймый. Өстебез башыбыз тишек, әҗәттән чыга алмыйбыз, дип сөйләнде агай зарланып. Мәзин аның сүзен бүлде. Ярый, бар. Мескенгә салышып торма. Ходай ярдәм итәр. Хәер сорарга чыгарып җибәрмәс. Мунчаланы китергә онытма. Мәзин ачуын әлеге агайдан алып бетергәч, Сафага тыныч кына мөрәҗәгать итеп: "Ни бар, Әхмәт Сафа?" диде. Бу хәлгә шак катып торган Сафа Мәзин соравын ишеткәч сискәнеп китте. "Киңәшкә килгән идем, Мәзин. Әйдә алайса", дип Сафаны кибетенә алып китте. Кайгыга сабышкан теге агай хәлсез аякларын көчкә сөйрәп капкага таба атлады. Мәзин калай белән тышланган ишекне ачып кибеткә керде, Сафа да аның артыннан иярде. "Я, сөйләп җибәр, Әхмәт Сафа, ни йомыш? Тыңлап карыйк", дип Мәзин авыр гына итеп эскәмиягә утырды. Сафа үзенең төп йорттан аерылып чыгарга ниятләвен сөйләп бирде. "Мин нинди киңәш бирим? Үз эшеңә үзең хуҗа инде син. Чыпта сугарга керешмәссең бит. Мин сиңа нәрсә дип әйтим? Йорт-җир булдыру җиңел эш түгел бит, Мәзин абзый. Шуннан ни булган? Бүтәннәрдән синең кай җирең ким? Башкалар яши, булдыралар. Хатынның да бик уңаны, акыллысы туры килде үзеңә. Менә икәүләп эшләрсез. Тырышыгыз, ниятеңнән кайтма. Аллага тапшыр." Мал-мөлкәтне абый белән гадел итеп бүләсе иде, Мәзин абзый. Андый чакта төрле хәл була бит инде, үзең дә беләсең. Менә без шул эшкә син дә катнашсаң, әйбәт кенә узып китмәсме дигән идек. Ризалыгыңны бирмәссеңме? Булмый, берни барып чыкмый, диде Мәзин. Беренчедән, минем синең әниең вә абыең белән борчак пешми. Ансын үзең дә бик яхшы беләсең. Алар күбрәк оста бикәне тыңлыйлар. Икенчедән, минем тик томалдан синең әниең теленә эләгәсем килми. Бигайбәнем, берни дә эшли алмыйм. Каршы әйтерлек урын юк иде. Сафа бераз вак-төяк нәрсәләр турында сөйләшеп утырды да, бик кыен чакта ярдәмеңнән ташламассың әле дип китеп барды. Мәзин капкага чаклы Сафа артыннан карап калды. Ни сәбәптәндер аның күз алдына чибәр, җитез Саҗидә килде. Һәм Мәзиннең йөрәгендә көнчелек тойгысы кузгалып куйды. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ил тыныч чакта. Унбишенче бүлек. Иләк тә минеке, чиләк тә минеке.
Вафа сабан туенда үзенең җиңелеп калуын һаман оныта алмый иде әле. Шуңа күрә ул дәшми-тынмый гына чәй эчеп утырды. Патый исә авыз эченнән генә мыгырданып сөйләнүен белде. «Әни, абый, тыңлагыз әле. Сөйләшәсе сүз бар иде», – диде кинәт Сафа. «Ике сарык башы бер казанга сыймый диләр. Без сарык булмасак та, бер йортта сыеша алмый башладык. Эт белән мәче шикелле яшибез». Бүленешәсе иде. Патый эшләр болайга ук китәр дип көтмәгән иде күрәсең. «Тавык керсә чүп чыгар, килен керсә сүз чыгар» дип белми әйтмәгәннәрдер шул, дип куйды. «Килен гаепле түгел, әни. Үзеңнең озын телең гаепле», – диде Сафа. «Акыллырак булсаң, шул уйнашчы аркасында анаңны рәнҗетеп утырмас идең». «Җитте, әни», – диде Сафа әнисен сүзеннән бүлеп. «Без сине кыш буе тыңладык, булды. Бүленешү турында сөйләшик. Кем аерылып чыга? Минме, абыймы?» «Бу йортны мин сезнең өчен саклап килмәдем. Моннан чыгып китәргә җыенмыйм. Безнең белән сыеша алмыйсың икән, чык та кит», – диде Вафа. «Яхшы, мин анысына да риза», – дип җавап кайтарды Сафа. «Ә минем өлешкә ниләр тия?» Йорт бүлү башланды. Зур келәтне Сафага йорт урынына бирергә булдылар. Вафа үзендә каласы каралты кура белән мунча бәрәбәренә энесенә бурабзар, 100 такта һәм сугылмаган 2 кибән ашлык бирергә булды. Сафа абысына яшь айгырны, яңа арба, иске чананы, сабан белән тимер тырманы калдырды, үзенә карт бияне, арба, җиңел чана, сука һәм агач тырма алды. Шәшүлек орлык белән сугылган ашлыкны урталай бүләргә булдылар. Җирне бүлгәндә дә ризасызлык булыр шикелле күренми иде. Вафа сабан туенда җиңелгәннән соң кузгалган ачуын тыеп калырга тырышты. Ындыр табагыннан уртак файдаланырга булдылар. Терлекләрне бүлгәндә дә бәхәс кылмады. Сафаның гаҗәпләнүенә каршы эш бөтенләй тату барды. Әммә каз, үрдәк, тавык һәм өй әйберләренә килеп җиткәч, хәл бөтенләй үзгәреп китте. Моңарчы дәшми генә утырган Патый телгә килде. Өлкән киленнең дә теле шишелде. Саҗидә дә сүзсез калмады. Шулай итеп, талаш китте. «Иләк тә, чиләк тә минеке. Тәпәнем үзем белән бергә картайды. Күәс чиләген мәрхүм ирем сатып алган иде. Менә ничә ел аның төсе итеп саклап киләм», – дип шәрелдәде Патый. Яхшы әйберләрнең берсен дә Саҗидәгә биргә теләмичә. «Бирмәсен, кирәкми. Иләген башына капласын. Күәс чиләгенә кереп тончыксын», – дип кычкырды Саҗидә. Вафа әнисен яклады. Сафа әнисе белән абыйсын акылга килергә өндәп карады, ләкин аны берсе дә тыңламады. Талашучыларның тавышлары торган саен әчерәк чыга башлады. Озакламый бу талашка Сафа үзе дә кушылды. «Күәс чиләген сиңа биргәнче, мин аны ватып мичкә ягам», – диде Вафа ачуына булып һәм балта алып мичкә таба китте. «Ә мин самавырны сезгә калдырмыйм, әрәм булса булсын», – диде моңа каршы Сафа һәм самавырга барып тотынды. Тәмам ярсыган ике туган бер-берсенең бугазына ябышырга җитеште, әммә шулай да тыелып калып, әллә нинди сүзләр белән бер-берсен сүгә-сүгә, әйбер бүлешкәндә карап торырга дип картларны чакыра киттеләр. Өй эчендә әче хатын-кыз тавышы гына ишетелә башлады. Картлар килеп җитте. Ике туган бер-берсен бүлә-бүлә аларга хәлне сөйләп бирде. Капка төбенә бер көтү бала-чага җыелды. Олылар бернинди тартынусыз ишек алдына кереп, өйдәге бәхәсне тыңлап торалар иде. Вафа да, Сафа да алда килешкән сүзләреннән кире кайттылар. Вафа яңа арбаны ватып көл итәм дип кычкырынды. Сафа исә айгырыңны сәнәк белән кадап үтерәм диде. Патый бер туктаусыз Вафаны котыртып торды. Ахырында картлар үзләре катнашыннан башка эшне хәл итеп булмаслыгын аңладылар. «Башка чыгып йорт-җир булдыру җиңел эш түгел ул. Син иске йортта каласың, Вафа. Син чигәргә тиешсең», – дип Вафаны үгетләп карадылар. Вафа чигү турында ишетергә дә теләмәде. Шуннан соң инде картлар Сафаны күндерергә керештеләр. «Син, Сафа, яшерәк кеше. Килеш, риза бул. Абыең сиңа атаң урынына калган кеше бит. Безнең дә һәр кайсыбыз эшне юктан башлады. Шулай да Аллага шөкер ач калмадык. Ходай сәламәтлек белән бәхетеңнән аермасын дип теләсәң, калганы барысы да булыр, Сафа. Килеш, Сафа», – диделәр. Сафа төрле яктан яуган үгет киңәшкә каршы килә алмады. Саҗидәнең дә озакка сузылган бу талашны тизрәк бетерәсе килә иде. «Ярар алайса, шулай булсын, картлар. Соңгы сүзем шул. Теләсәгез ничек итегез», – диде Сафа.
Картлар мал-мөлкәтне бүләргә керештеләр. Дөресрәге, үзенә кирәкмәгән әйберләрне генә биргән Вафаны җөпләп кенә тордылар. Ватык, җимерек, иске әйберләрнең барысы да Сафага булды. Яхшы, төзек, яңа әйберләр Вафага калды. Чәчүлеккә дип сугып куйган орлык белән икмәк Вафага булды. Сафага исә ашарга яраклык итү өчен әле күп эш сорый торган запас ашлык тиде. Кайбер җир һәм болынлыкларны да шул рәвешчә бүлделәр. Вафага каласы мунча белән каралты кура бәрабәренә Сафага берни дә бирмәделәр. Кече туган ягын берәү дә якламады. Бер ишләре Патыйның теленә эләгүдән курыкты, икенче берләре тәкәббер Вафага каршы килергә кыймады. Мал-мөлкәтне бүлүен бүлдек, ә менә карчыкларны нишләтәбез? Аларны кемдә калдырабыз? Кем карар аларны? Дип сорады берсе кинәт. Икесе дә төп йортта калырга тиеш, диде картлардан берәү. Әнине үзем карармын. Әбинә нә ул алсын? Чапанны аңардан ул алды, шулай булгач, аның үзен дә алсын, диде Вафа. Картлар көлемсерәп күзгә күз караштылар. Сафа абысына җавап бирергә өлгермәде, Саҗидә горур гына итеп җавап кайтарды. 100-гә җиткән карчыкны гына карарга хәлебездән килер. Бала йодрыгы чаклы гәүдәсе бар. Әбине үзебезгә алабыз, диде. Менә бу акыллы сүз әйтте, менә рәхмәт, диештеләр картлар. Ике гаиләгә дә бәхет теләп, тиз генә чыгып киттеләр. Саҗидә белән Сафа шул кичне үк бер тол карчыкның кечкенә генә өенә күченделәр. Саҗидә Зөһрә карчыкны да шунда җитәкләп алып килде. Сабан ашлыклары чәчелеп беткәч, бер җомгада Сафа мәчеттә картлардан үзенә йорт урыны бирүләрен сорады. Аңа йортны авыл читендәге буш урынга салырга рөхсәт иттеләр. Сафа шул урынга бура келәтне күчереп, аны җылытты, ишек-тәрәзәләр уеп, түбә япты. Йорт салынып беткәнче үк мөхтәбәр картларны өй туена чакырды, яңа йортка күченгәннән соң Коръән укытты. Терлек туар өчен вакытлыча абзар киртә кырып куйды, кечерәк бер баз казыды. Башкаларын алдагы елга калдырып торга туры килде. Урак өсте җиткәч, Сафа белән Саҗидә җиң сызганып кыр эшләренә керештеләр. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Он алтынчы бүлек. Бал эчәләр үзләре, тәрәзәдә күзләре. Базарның төрле чагы була. Эш өстендә базарлар бик сүлпән уза. Кибетләрнең күбесе ябык, базарга күбесенчә мулла, мәзин һәм куштаннар гына килә. Иген уңган тыныч елларда иң күп акчалы, иң шау-шулысы көзге базарлар була. Авыл агайлары олау-олау икмәк китереп, кием-салым сатып алалар, салым түләргә акча юнәтәләр. Халыкның тамагы тук, күңеле көр, кәефе яхшы. Әйберне дә бик озак сатулашып, сайлап-сайлап кына алалар, бакыр, көмеш акча белән түлиләр. Кыш көне дә буран уйнап тормаса, салкын җил исмәсә, юлларны көрт күмеп китмәсә, базарлар ярыйсы гына була. Ләкин кышкы базарга күбрәк эш юклыктан, яңалыклар ишетеп, дус ишне күреп кайту өчен генә киләләр. Язгы базарларда да халык күп була, әммә сәүдә сүлпән бара, сатып алучы бөтенләй юк диярлек. Булган барлык икмәк озын кыш буена ашалып бетә. Базар уртасында байлар гына күркә шикелле кәпрәеп йөриләр. Ширек бәхегә урак урыр өчен көнлекчеләр ялыйлар. Андый базарларда ончылар белән табыш артыннан куучы хәлле кешеләрнең генә эшләре яхшы бара. Алар көз көне бише белән кайтарып алыр өчен әҗәткә он өләшәләр. Авыл базарлары елына 2 тапкыр, иртәгә җыен башланасы дигән көнне, аннары печән һәм урак өсте алдыннан аеруча зур була. Җыен алдыннан һәркем үзеннән, гаиләсеннән кысып булса да җыйган запасын базарга алып килеп, кунак төшемне сыйлау, хатынына, кызларына тегесен бусын сатып алу өчен акча юнәтә. Бу шау-шулы урак алды базарларын сәүдәгәрләр ел буе түземсезлек белән көтеп алалар. Ярлыракларның күңелендә бер генә уй:
ашарга ризык юнәтер өчен эшкә ялланганны көтәләр. Байлар хезмәтчеләрнең арзанрагын һәм тырышрагын сайлап алалар. Базар иртә таңнан ук кайный башлый. Сәүдәгәрләр кояш чыкканчы ук кибет киштәләренә әйберләрен тезеп куеп, товар алырга килүчеләрне көтәләр. Авыл агайлары чыбыркыларын билбауларына кыстырып, кибетләр рәте буйлап узалар. Кибет, палаткалар алдына туктап, күлмәклек ситса, чәй, шикәр, тоз, йөзем, тәмәке, төймә, каптырма, энә, җеп ише әйберләр сатып алалар. Сәүдәгәрләр мактый-мактый аларга начаррак товар тоттырып җибәрергә тырышалар. Шул тирәдә кесә караклары да мәш килә. Базар сәгать саен кыза бара. Айруча тимер тымыр сата торган төштә халык күп була. Чаң-чаң китереп, таш белән чалгыларга сугып карыйлар. Кояш яктысында күз камаштыргыч булып өр-яңа ураклар, көмеш чәйнек, чүмеч, балталар ялтырый. Шуннан бераз арарак халык алдына тау-тау кисмәк, көянтә, көпчәк, тәртә һәм бизәкле дугалар өеп куеп, агач әйберләре белән кызып сату итәләр. Дегет сатарга килгән марыйлар янына кулларына зур-зур дегет чиләкләре тотып авыл агайлары җыелганнар. Алар бармакларын дегеткә манып алып, дегетне уч төпләренә ышкып карыйлар, сатулашалар, бәһәсен килешсәләр, дегет агызырга чиләкләрен китереп куялар. Базарның икенче башында чүлмәк рәте урнашкан. Төрле төрдәге, төрле зурлыктагы савыт-саба катып беткән тырнак белән чирткәнгә, чыбыркы сабы белән сукканга чың-чың итә. Чуар бизәкләре белән күзне кызыктырып торган чүлмәк, чынаяк, чәйнек, эреле-ваклы тәнинкәләр төягән арбалар бер рәткә тезелгәннәр. Бала-чага кургаш әтәчләр сызгыруына, агач-пугачларның шарт-шорт атуына, таш сыбызгылар тавышына таң калган. Он рәте дә үзенә бер аерым җиргә, базар читенә урнашкан. Шул турыда ап-ак он тузаны күтәрелеп тора. Сатучылар баштан аяк аңа манчылганнар. Монда инде он сатып алучыларның чырайлары шат түгел. Алар култык асларына ямаулы капчыкларын кыстырган килеш, кесәләрендәге бакыр тиеннәргә ничә кадак он сатып алып булыр икән дип исәплиләр. Шуннан берничә тиеннән бер кадак тозга да калдырырга чамалыйлар. Он сатып алганнан соң инде алар базарда тулганып йөрмиләр. Туп-туры өйләренә кайтып китәләр. Мал-туар рәте ягында бер туктаусыз хайван тавышлары ишетелеп тора. Атлар кешни, сыерлар мөгри, сарыклар бәэлди. Монда инде арадашчылар, маклерлар мәш килә. Бик эшлеклеләнеп, атның тешен караганда, яисә сыерның җиленен капшаганда, алар берәр көлке әдәпсез сүз кыстырып җибәрәләр. Бик белдекле кыяфәт белән мал карашалар. Карышып маташкан алашаларны юрттырып карыйлар. Карт бияләрне куш аяклатып чаптырып киләләр. Урамның уртасында кабак йорты кукраеп утыра. Тәрәзәләре иңләп ачылып куелган. Эчеп алган авыл агайларының йөзләре кымач кебек кызарган, күзләре пыялаланган. Кабакның хуҗасы аягына гармон мехы шикелле 20 кунычлы хром итек, өстенә чигүле күлмәк киеп, билен нечкә генә каеш белән буган, жилетының изү кесәсеннән биленә чаклы юан көмеш сәгать чылбыры салынып төшкән бер кеше татар телен вата сындыра, авыл агайларын кадерле кунаклары кебек хуп күреп сыйлый. Өстәлгә шешәләрне китереп кенә тора. Тик үзе алдан ук акчасын алып куярга онытмый. Эчәргә акчасы калмаганнарны җилкәләреннән тотып сөреп чыгара. Өсте кирле чүпрәк белән ябылган агач чиләк күтәреп, арлы-бирле үсмер балалар йөри. Үзләре әче тавыш белән: «Әйрән бар, әйрән! Кемгә салкын әйрән кирәк?» дип кычкыралар. Шундый кызу көннәрнең берсендә Шәмси мулла базарга килде. Мал-туар рәтен йөреп чыкты, солы белән бодай бәясен сорашты, чүлмәкчеләр яныннан узды һәм ниһаять таныш сәүдәгәренең кибете алдына килеп туктады да, хәл алыйм дип, төенчекләрен прилавка өстенә куйды, зур ак яулыгын чыгарып, тирләгән битен сөртергә кереште. Мулланың бик эчәсе килә иде. Дәү әйрән чиләген көчкә-көчкә күтәреп барган 9-10 яшьлек кызны күреп чакырып алды. «Кая кызым, әйрәнең салкынмы?» «Салкын, бик салкын, мулла абзый. Ни хак?» «Чүмече бер тиен, мулла абзый, салып биримме?» Шәмси мулла чапан итекләрен җыештырып, җиргә чүгәләде дә: «Кая, бир әле», диде. Кыз чиләген җиргә куеп, бер чүмеч әйрән чүмереп алды һәм муллага сузды. Мулла бер йотты да чүмечне кире бирде. «Кирәкми, кызым, әйрәнең җылы икән», диде. «Ниткән җылы булсын», дип,
Кыз бер дә исе китмичә тәтелдәргә кереште. Баздан гына алып чыктым. Әллә мулла абзый теге бу дип уйлыйсыңмы? Ах, затсыз, мулла белән шулай сөйләшәләрме? Дип кычкырды кибетче. Кыз чүмечтәге әйрәнне чиләккә кире салып, әлеге шакшы чүпрәге белән каплады да, чиләген күтәрә-күтәрә. Миңа димәгәе, әллә кем булмый шунда, дип җавап кайтарды. Шәмси мулла бу хәлгә шаккатып, ни дип җавап бирергә дә белмәде. Оятсыз, дип кенә әйтә алды. Кыз: «Төкерәм мин синең оятыңа. Кара син аны, кешене туктатып торган булатагы, хәерче. Үзенең бер тиен акчасы юк, бушка гына эчмәкче», дип шатылдатып җавап кайтарды һәм: «Әйрән бар, әйрән! Кемгә салкын әйрән кирәк?» дип кычкыра-кычкыра китеп барды. Шәмси мулла кыз артыннан хәйран калып, байтак кына карап торды. Аннары: «Менә нинди бит ул базарлы авыл балалары. Кытышкыч бит, кытышкыч. Базар кешене боза дип белми әйтмәгәннәр. Чын әгәр, балалары шундый булгач, олылары нинди инде аның?» диде. «Сөйләмә дә инде, хәзрәт», дип җөпләп куйды кибетче. Базар көнне авылның барлык йортлары, кунаклар, җигүле арбалар, сатып алынган әйберләр белән тулып, постоялый дворга охшап кала. Һәр йортта самавар кайный. Хатын-кыз савыт-сабаны көчкә җыештырып өлгерә. Бу базар ыгы-зыгысыннан муллалар йорты да читтә калмый. Аларга да күрше авыл муллалары килеп, атларын туаралар, базардан әйберләр алып кайтып, товарларын таратып ташлыйлар. Асраулар тыз-быз самавар күтәреп йөгерәләр. Хатыннар коймак пешерә, хуҗаның малайлары тәлинкә-тәлинкә иеп кунакларга коймак ташый, чәй ясый, китүчеләрне озатып кала, килүчеләрне каршы алалар. Шәмси мулла да иртән базарга килгәч, атын биредәге мулла йортында калдырган иде. Базардан әйләнеп кайткач, ул төенчекләрен тарантасына куйды да өй артындагы бакчага китте. Анда төсле пыялалар белән бизәлгән иркен генә беседкада берничә мулла чәй эчеп утыра иде. Шәмси мулланы күргәч, алар вакар белән генә исәнләшеп урыннарыннан кузгалыштылар. Килеп күрешеп чыккач, Шәмси мулла чапаны белән бүреген салып, агач ботагына элеп куйды, юынды да эре генә кыяфәт белән түргә кереп утырды. Барысы да аның сүз башлаганын көтеп калдылар. Халык тәмам бозылды, оят, намус дигән нәрсәне онытты. Олыларга хөрмәт бетте. Менә әле генә әйрән сатучы бер кыз үземне урам сүзләре белән сүгеп китте. «Сүгү нәрсә ул, хәзрәт?» диде икенче бер мулла. «Менә мин хатыңа дип кымач сатып алган идем. Ниндидер бер малай кулымнан төргәгемне тартып алып китте. Мин: «Тотыгыз, тотыгыз шул мәлгунне!» дип кычкырам. Ә мужиклар тик көлеп карап торалар. «Эт авызыннан сөяк алырсың бар, йоклап йөрмә икенче», диләр. Берсе туп-туры йөземә бәреп әйтте. «Тир түгеп тапмагансың әле, садака акчасын алгансың», диде. «Менә син алар белән сөйләш». «Яхшы әле, үзеңне кыйнап китмәгәннәр», дип сүзгә йорт хуҗасы кушылды. «Безнең малайлардан аннан яманрагын да көтәргә була. Барысы да шул базар хикмәте инде. Шул яраган эшме инде», дип Шәмси мулла тагы сүзгә кереште. «Вак кына балачага эт урынына хәзрәткә тел тидерә. Көпә-көндез талап китә. Ә хәзрәт кулын җәеп карап кала. Акылга сыйган эшме шул?» Сүз күңелсез нәрсәләргә кереп китте. Кунакларның берсе сүзне икенчегә борып Шәмси мулладан: «Икмәк базарында булдыңмы, хәзрәт? Он бәһәләре күтәрелмәгәнме?» дип сорады. «Күтәрелгән, күтәрелгән. 50 тиен сорыйлар. Берәр йөк алып киләсе калган. Ярый инде, хәерле булсын». Базар яңалыклары турында сөйләшә башлагач, җанланып киттеләр. Тәлинкәләрдәге коймак өемнәре кечерәя барды, дәү корсаклы самавырлар да берсе артыннан берсе килә торды. Бакчада тагын бер дин әһле күренде. Ул ниндидер җыр җырлап, мәгънәсез сүзләр кычкырып, ава-түнә чайкалып килә иде. Тирләп чыккан муллалар моңа шаккатып карап калдылар. Исерек кеше ава-түнә беседка янына килеп җитте дә, ишек яңагына тотынып, чайкала-чайкала шаркылдап көлеп җибәрде. Аннары тотлыга. «Дин башлыкларым, үзегезнең бер тиенлектә акылыгыз юк. Валлаһи бер тиенлектә юк. Акыллы кеше урыс аракысы барында Кытай чәй эчеп утырамы? Юк, әйтегез әле, эчәме, юкмы?» диде. Муллаларның кайберләре көлешеп куйды, кайберләренең ачуы килде. «Чыгып кит моннан, күздән югал!» дип кычкырды Шәмси мулла ярсынып.
Ах, азгын, ахмак, ишәк, бөтен дин затын хур итеп йөрисең. Көпә-көндез бөтен халык алдында эчкән бирән урынына. Уятсыз. Кызма, хәзрәт, кызма. Бик акыллы булсаң, әнә кайтып хатыныңны сөлге санар гайрәт. Миңа синең акылың кирәкми, белдеңме? Аллага шөкер, безнең дә сакалыбыз бар. Безгә үзебезнеке дә бик җиткән. Ха-ха-ха. Шәп әйттемме, ә? Шәмси мулла исерекнең битенә йомарланган тастымалыр гытып, урыныннан сикереп торды. Хәзрәтләр, шаһид булыгыз, мин бу ишәк өстеннән мөфтигә гариза язам. Яз, яз, диде исерек. Указым чип-чиста, чебендә тап төшермәгән. Тотармын да кайтарырмын. Исерекнең кулы ишек яңагыннан ычкынып китеп, үзе гөрселдәп беседка идәненә ауды һәм кычкырырга кереште. Эшчәмсең ни булган? Мулла эчә белмимени? Аның авызы юкмыни? Шулаймы? Тот, җибәрмә шул хатынны, тот! Муллалар берәм-берәм табыннан торып, атлары янына киттеләр. Биредәге мәзиннең дә ишек алдында авызларына солы капчыгы кидерелгән атлар солы ашап торалар. Күрше авыллардан базарга килгән мәзиннәр ак өйдә яңалыклар уртаклашып чәй эчеп утыралар. Тәрәзәсе ишек алды ягына караган өстәге чарлакта Сабирҗан мәзин белән умартачы Гыймади эшләрен бетергәннән соң әчегән бал эчеп, ял итеп утыралар иде. Әкрәм карый мәзин белән бергә базарга килгәч, товар карап, сөйләшкән сүзләргә колак салгалап, рәтләр буйлап байтак йөрде. Ул һәр кибет алдында диярлек туктап, товарның бәясен сорашты, аларны кулына алып карады, сатулашты, шуннан соң икенчесенә китеп барды. Ахырда дарчин, кәнәфер, шалкан майы һәм борыч сата торган кибет алдына туктап, кибетчедән: «Миңа кирәк әйберне алып килмәдеңме?» – дип сорады. «Килдем, хәзрәт, килдем. Мин кеше күңелен күрә беләм. Ишан хәзрәтләренең изге кулыннан алдым», – дип, кибетче әгүзе бисмилласын әйтеп, кечерәк бер төргәк алды. Аннан учына берничә кара су бөртек салып, карыйга сузды. Карый, як-ягына каранып, ул бөртекләрне учына алды да кесәсенә салды. «Бераз дару да бир инде», – диде ул кибетчегә. Кибетче алдан ук әзерләп куйган төргәкне карыйга алып сузды. Бусы Афион иде. Әкрәм карый кибетчегә акча түләп, Сабирҗан туктаган теге мәзин йортына китте. Йорт хуҗасы каршы чыгып, аны Сабирҗан белән Гыймади янына, чарлакка менгезеп җибәрде. «Кара син буларны, бал эчәләр үзләре, тәрәзәдә күзләре. Әссәламу алейкум», – дип шаяртып сөйләнде Әкрәм карый, бүлмәгә керә керешли. Әчегән татлы бал җитәрлек иде. Кәсәләр берсе артыннан берсе тула торды. Мәҗлес кыза барды. Әче бал башларга киткән, йөзләр кызарган, күзләр тунган иде. Кызыклы күңелле әңгәмә туктаусыз дәвам итте. Ахырында Шәмси мулла белән Әсма Астабика турында сөйләргә керештеләр. Бик озак аларның гайбәтен саттылар. Әңгәмәнең кызган бер җирендә Сабирҗан мәзин Гыймадига туры карап, нык тавыш белән: «Юкка карашасың, Гыймади абзый. Теләгебезне башкарырга күптән вакыт инде безгә», – диде. «Нәрсәне әйтәсең?» – диде Гыймади. «Нәрсәне булсын? Карыйны икенче мулла итүне әйтәм инде». Гыймади чигүле сөлге башы белән маңгаен сөртә-сөртә: Син һаман шуны әйтәсең икән әле», – дип куйды. «Эш нәрсәгә терәлгән соң? Тотабыз да әйтәбез, башлап җибәр, эш миннән калмас. Кайсы як чәйлекне күбрәк бирсә, мин гел шул якта», – дип кеткелдәп көләргә кереште. «Чынлап, дөнья булгач, бәлки минем дә кирәгем чыгып куяр, Гыймади абзый», – диде мәзин. «Каршы килмәскә сүз бирсәң, мин эшкә керешәм. Карыйны мулла итәргә бик вакыт инде. Байтак тик ятты, җитәр». Гыймади игътибар белән мәзингә карап алды, аннары нидер уйланып, карашын Әкрәм карыйга күчерде дә: «Ярый, мин риза», – диде. Карый әйбәт кешенең баласы. Үзе дә җәмәгать эшеннән бер дә баш тартмый, мәйетләргә вакытында җиназасын укый, балаларыбызга дин сабагы да өйрәтә. Башлагыз, мин каршы килмәм. Теләсәгез, бу җомгада ук картларга әйтергә була. Аңарчы тиешле кешеләре белән дә сөйләшергә өлгерербез дип уйлыйм». «Вәгъдә алайса, Гыймади абзый». «Вәгъдә. Хәерле сәгатьтә булсын. Шулай булсын». Әкрәм карый алар сөйләшкәндә сүзсез генә тыңлап утырды. Сүз килешү белән беткәч, ул зур гына чокырга салган балны бер тын белән эчеп, савытны ашъяулыкка куйды да: «Амин», – диде. Сабирҗан мәзин Әкрәм карыйны Шәмси мулланың ярдәмчесе итеп куеп,
Мулла белән үз сүзле Әсмадан күптән үч алырга хыялланып йөри иде инде. Аның бу эшкә Гыймадыйны беренче тапкыр гына күндерергә тырышуы түгел. Тик моңарчы сөйләшүләре гел нәтиҗәсез кала иде. Бүген исә Әкрәм карыйның үзенең биредә утыруы Гыймадыйның башына карыйны икенче мулла итүдән файдаланырга кирәк дигән уй төшердеме? Әллә әчегән бал хикмәте булдымы? Гыймадыйга бу турыда җитәрлек сөйләшенгән кебек тоелды. Ул әле мәзин ягына, әле мулла ягына авышып, үзенә ярыйсы ук файда таба белә иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ил тыныч чакта. Унҗиденче бүлек. Твоя баранчук җиш, конфет возьмешь. Алдагы җомгада намаз беткәнче үк картлардан берәү урыныннан торып: "Җәмәгать, таралмагыз әле, киңәшәсе бар", дип кычкырды. Соңгы рәкъгатьтән соң Коръән укып дуга кылгач, алдан ук мәзин тарафыннан өйрәтеп куелган бер куштан сүзгә кереште. "Авылыбыз шактый зур, эше күп, мәхәлләбез бер генә, мулла да берәү генә", дип башлап китте ул. Аның үз хуҗалыгы да зур, үз эше дә күп. Ул барысына да җитешеп бетә алмый. Шул сәбәпле безгә кайбер уңайсызлыклар күрергә туры килә. Җыен вакытында яисә бәйрәмнәрдә өендә изге Коръән сүзе ишетер өчен чиратны көчкә көтеп аласың. Еш кына мәетләрне дә ләхеткә җиназасыз салабыз. Булай җәфаланып, һәрбер вакыт ияге өчендә хәзрәтне борчыганчы, аңа ярдәмче куймыйк микән картлар? Мәчет эчендә кабер тынлыгы урнашты. Бары тик Шәмси мулла белән Сабирҗан мәзин генә йөткеренгәләп тамак кыргалыйлар иде. Тынлык шактый озак дәвам итте. Ниһаять, мәзин яклы икенче бер кеше сөйли башлады. "Менә хәзер кызу эш өсте җитте. Көз көне дә эш аз түгел. Безгә әллә кайдан читтән мулла эзлисе юк. Әгәренки хәзрәт җәмәгать кирәгенә җитеш алмый икән, ул чагында безнең карый бар. Ул барыбер мулла эшендә башкара, балаларыбызга да сабак укыта. Әгәренки эш указга гына килеп терәлә икән, ул чагында тамга җыеп бирербез." Гыймади белән Сабирҗан халыкның фикерен үзләренә кирәк якка юнәлтергә тырышып: "Акыллы сүз бу картлар", дип бер тавыштан күтәреп алдылар. "Мәслихәт ярый торган эш. Тотабыз да тамга җыябыз", дигән тавышлар ишетелде төрле яктан. Шунда Шәмси мулла сөйли башлады. "Каян алдыгыз әле сез моны? Минем җитеш алмыйм дип зарланганым юк бит. Хәзергә барысына да җитешәм, эшемне авыр дип санамыйм. Миңа ярдәмче кирәкми", диде ул. Әммә мулланың сүзләре мәзин тарафдарлары күтәргән шау-шуда йотылып калды. Мәхәллә халкының күпчелеге Сабирҗан белән Гыймады ягына авышып бара иде. Баштарак икеләнеп торучылар да мәзин белән умартачының карыйны яклауларын күреп бүтәннәргә кушылдылар. "Җыен юк-бар белән дә мулланы күп борчыдык. Булды, җитте. Карый өчен тамга җыеп бирәбез", дип кычкырдылар төрле яктан. Мәзин ялгышмаган иде. Гыймады белән бергәләп тезгән планы бик шәп килеп чыкты. Шундук тамга җыю һәм эш артыннан йөрү өчен кешеләр сайладылар. Шулай итеп, күп ел буена сузылып килгән көрәш нәтиҗәсендә Шәмси мулла җиңелеп калды. Иртәгесе көнне күп кеше Шәмси мулланың туры юртагын җиккән кара тарантаста, тарантас артыннан ныгытып бәйләгән зур гына тәпән белән бал алып, авылның киң урамын буйлап каядыр китеп барганын күреп калдылар. Эш өсте җитте. Болыннарда, урман аланнарында, чалгы астында биек үлән белән бергә кып-кызыл кызарып пешкән җир җиләге сабаклары киселеп ауды. Чалгычылар тирәсендә чуар күлмәкле хатын-кызлар печән җыя, печән әйләндерә. Авыл бушап калды. Ишек алдында эсседән әлсерәгән тавыклар гына йөри. Әрсез кәҗәләр караусыз калган бакчаларга кереп яшелчәләрне утыйлар. Шундый көннәрнең берсендә авылга атлы стражник килеп, мәзин белән Әкрәм карыйга хәзер үк становой янына барырга дигән боерык тапшырды. Аз гына да уйларга вакыт бирмичә, аларны үзе белән алып китте. Бу хәбәр яшен тизлегендә бөтен авылга таралып, кешеләрнең күңелендә борчу уятты. Һәммә җирдә шул хакта гына сөйләштеләр.
һәр кайсының авызыннан: «Сугыш буласы түгел микән? Бәлким, теге вакыттагы шикелле безне чукындырырга җыеналардыр. Бер афат киләсе микән әллә? Кояш тотыласы түгел микән?» дигән хафалы сүзләр чыга иде. Становойга чакырылучылар моның Шәмси мулла эше икәнен бик яхшы сизәләр. Тик аның нинди мәкер эшләгәнлеген күз алдына китерә алмыйлар иде әле. Дырык-дырык сикертә торган арбада янәшә утырып барганда, бай мәзин белән ярлы хәлфә бер үк уй белән мәшгуль булдылар. Зур гына урыс авылына килеп кергәч, алар калача салынган биек агач йорт каршына туктадылар. Атны аркылы агачка бәйләп, икесе дә стражниклар яныннан үтеп, борылмалы баскыч буйлап өскә менделәр. Ишек төбендә тәмугка керергә торгандай туктап бераз хәл алдылар һәм бүрекләрен култык асларына кыстырып, авыз эчләреннән догалар укый-укый бусагадан эчкә атладылар. Стена буйларына озын-озын агач эскәмияләр тезеп куйган зур бүлмәнең эче буп-буш иде. Тәрәзә араларында килеп керүчеләргә кырыс караш ташлап, өстен чебеннәр таптап бетергән патша һәм патша хатыны сурәтләре эленеп тора. Шүрләп кылган мәзин белән карый сакланып кына эскәмиягә утырдылар. Шул чак эчке бүлмә ишеге ачылып китте. Эскәмиядә утыручылар командага буйсынган кебек икесе бер юлы сикерешеп аягүрә торып бастылар. Ишектә аягына ялтырап торган күн итек кигән, шып-шыма итеп сакалын кырган, уртача буйлы, какча тәнле, аксыл сары мыеклы бер кеше күренде. Зәңгәр мундирының түшендә медальләре чылтырый иде. Становой иде бу. Пришли!» – диде ул сузып кына һәм бармагы белән ымлап Әкрәм карыйны чакырды. Карый калтырана-калтырана эчке бүлмәгә кереп, өстәл каршында сүзсез өнсез басып калды. Становой җирәнгән бер төс белән аңа күз йөртеп алды да, ачулы тавыш белән нәрсәдер сөйләргә кереште. Әкрәм урысча бер авыз сүз белми иде. Становойга шуны аңлатырга теләп, ул: «Мы урысча белмәс!» – дип телен чыгарып бармагы белән теленә төртеп күрсәтте. «Шәпшим белмәс!» – диде ул, кулларын җәеп. Становой күрше бүлмәдән писар булып эшләүче сары чәчле яшь кенә бер егетне чакырып кертте. Писар егет сүзләрне вата җимерә ике телне бергә бутап, карыйга Становойның сүзләрен аңлатып бирде. «Твоя учить сын портного Кряшина?» – дип сорады ул. Шул чакны карый Шәмси мулланың ни турында донос җиткергәнен аңлап алды. Мәзин белән сөйләшеп куйганча, барысында инкар итәргә кереште. «Юк, знаком, валлахи не ту, шәпшим ялган!» – дип карганды. Тагы нидер әйтмәкче иде дә, кинәт Становойның җикеренүенә сискәнеп китеп, әйтә алмыйча калды. Становой аяк тибеп кычкырып җибәрде һәм шап иттереп өстәлгә китереп сукты. Карый агарынып китте. Башын аска иеп, түрәнең ачуланганын дәшми генә тыңлап торды. Писар егет тагы аның сүзләрен аңлатып бирде. «Если ты, будущий зима, Кряшин обучить будешь, Становой твоя в Сибирь ушлет, голова твоя Сибирь пойдет». Әкрәм каударланып ант итәргә кереште. «Не ту знаком, валлахи не ту, шәпшим юк». Становой тагы аяк тибеп нәрсәдер җикерде һәм ахырында бармагы белән ишеккә күрсәтеп: «Вон!» – дип кычкырды. Әкрәм карый ачык ишектән ук шикле атылып чыгып китте һәм шуннан соң гына җиңел сулап куйды. Әлеге хәлне мәзингә сөйләп бирергә өлгермәде, мәзинне дә Становой бүлмәсенә чакырып алдылар. Становой аның белән кул биреп күреште. Сабирҗан урысча сүзен көч-хәл белән генә булса да оештырып аңлата ала иде. Тылмаш кирәкми иде. Беренче сүзне ишеткәч тә ул эшнең хикмәтен аңлап алды һәм баштагы куркуы шундук юкка чыкты. Становой бай мәзин белән бөтенләй башка телдә сөйләшә башлады. Сабирҗанның кабарып торган күкрәк кесәсе түшенә медальләр аскан түрәне гипнозлаган кебек булды. «Ну, татарский панамарь, почему син муллагызны обижаешь?» – дип сүзен башлады Становой. «Он сам не смирно сидит, ваше благородие. Сам мало-мало беспокоится. Его баба шайтан баба», – диде мәзин. Становой көлеп җибәрде. «Мулланы борчыма, обижать итмә, панамарь», – диде ул. «Үзе теләгәнчә яшәсен, сату итсен. Аңа да, сиңа да мужик җитәрлек. Аларны кызганасы юк. Ул яхшы мулла, хатыны да яхшы», – диде. Мәзин Становойның бу сүзләре астында теге Шәмси мулла авылдан алып чыгып киткән бер тәпән бал ятканын һәм бирегә аларны шул бер тәпән бал китергәнлеген бик яхшы аңлады.
Шине ши белән сугып чыгаралар дигән мәкаль дә Сабирҗанның бик исендә иде. Шуңа күрә ул бишмәт изүен чишеп, эчке кесәсеннән юка күн белән кысып бәйләгән зур гына бер төргәк акча чыгарды да, шуннан бер кызыл кагазны алып становойга сузды. «Твоя, баранчук, җиш, кәнфит вәзмүш». Становой өр-яңа 10 сумлыкны кесәсенә салып куеп, «Караны, Пономарь, теге тегүче малае бүтән булмасын синдә, олактыр син аны. Ә бу указсыз әрәмтамакка әйт, керәшен балаларын укытып маташмасын. Моның ахыры ничек буласын, үзең дә беләсең. Бу эштә синең катнашың булмаса, мин аның эшен бик тиз бетергән булыр идем. Андый кешегә Себер дә аз. Андый хәтәр эшләр белән шөгыльләнмә, Пономарь. Калганнарын үзең беләсең инде. Ансында үз ихтыярың, диде. Ярый, ладно. Совсем по-твоему будет, ваше благородие. Крашине домой погоним, диде мәзин. Ладно. Прощай, Пономарь, дип, становой кул биреп саубуллашты. Әкрәм карый түрәнең мәзин белән бик йомшак сөйләшүен ишетеп тынычлана калды. Аларның ни сөйләшкәннәрен карыйның бик беләсе килә иде. Әмма Сабирҗанның ризасыз кыяфәтен күргәч, сорашасы итмәде. Икесе дә сөйләшмичә генә баскычтан төшеп, сөйләшмичә генә атка утырдылар да кайтып киттеләр. Шуннан соң инде Сабирҗан мәзин Әкрәм карыйны мулла итеп кую мәсьәләсен бүтән кузгатмады. Тамга җыеп, шул эш артыннан йөрергә дип сайланган кешеләр дә берни эшләмәделәр. Әкрәм карыйга бу юлы да мулла булырга язмады. Шәмси мулладан үч кайтара алмавы мәзингә тынгылык бирмәде. Уйламаганда гына становой кесәсенә күчкән 10 сум исә аның бу ярасын тагын да сызлата иде. Бушлай килгән батрактан да баш тартуы бик кызганыч иде. Сабирҗан ачуын эченә ятып, җай чыкканны көтә башлады. Шәмси мулла белән Әсма остабикә исә становойга илткән бер тәпән балларын кызгансалар да, данусларының нәтиҗәсе белән бик канәгать иделәр. Бу вакыйгадан берни дә отмаган һәм берни дә югалтмаган Әкрәм карый әллә ни хафаланмады. Бер чеметем әфиюн йоткач, үзен ул чын-чыннан указлы мулла итеп күз алдына китереп, татлы хыялларга чумды. Бу эштә табышлы булып калган бердән-бер кеше ул да булса становой иде. Аның нәүрәбенә зур гына тәпән белән татлы бал төшеп утырды, кесәсенә өр-яңа 10 сумлык килеп керде. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Беренче бүлек. Худайның кодрәте җитмәде, шайтан да ярдәм итмәде. Бөтен җирдә кар эреп бетте. Авылда гадәттәгечә сабан туен бәйрәм иткәч, басуга эшкә чыктылар. Капчыкларга чәчүлек орлык тутырдылар. Бодай арасына пешкән күкәйләр салдылар. Орлык белән бергә аларны да җиргә чәчтеләр. Мул уңыш өмет итеп, үзенә күрә бер корбан ясау иде бу. Күп яшәп тәҗрибә җыйган картлар юкка гына борчылмыйлар. Күктән бер тамчы да яңгыр төшми иде. Зарыктырган җылы яңгыр килеп, кыеп явып китсә, уҗымнар яшәреп үсә башлар иде. Әмма күк йөзе чалт аяз, бер генә болыт әсәре дә күренми. Кояш иртүк кайнарланып чыга, басулар өстеннән эссе җил исә. Үләннәр шиңеп саргая, җир кибеп яргалана иде. Шундый эссе көннәрнең берсендә авыл халкы мулла белән мәзин җитәкчелегендә басуга чыгып, намаз укып, Худайдан яңгыр теләде. Тик бу юлы да яңгыр яумады. Халык куркуга төшеп, ырым йолаларына кереште. Текә яр читенә чокыр казып, казаннар астылар. Казан асларына ут ягып җибәрделәр. Һәр йорт саен берәр савыт сөт, берәр күкәй һәм берәр уч ярма җыеп, яңгыр боткасы пешерделәр. Әчкелтем-төшкелтем булып, төтен исе килеп торса да, ботка барысына да бик тәмле тоелды. Бала-чага, яшүсмерләр шау-шу килеп, талаша-талаша боткага ябырылдылар һәм бер-бер тегендә калдырмыйча ашап бетерделәр. Шуннан соң ыштан балакларын тездән югары сызганып, су сибешергә керештеләр. Малайлар урамда сулы чиләкләрен күтәреп йөгерә-йөгерә очраган бер кешене су белән коендыра башладылар.
койма буена утырып, бу хәлне карап торган хатыннар белән кызларны да читләтеп узмадылар. Авыл аша үткән-сүткән кешеләр авылдан мамма-су булып чыгып китәләр иде. Хәтта мәчеттән бик эре генә кайтып килгән Шәмси мулла белән Сабирҗан мәзингә дә эләкми калмады. Кич җитү белән бала-чагага дәү егетләр кушылды. Хәтта кайбер олы гына ирләр дә түзмичә яшьләргә иярделәр. Алар артыннан хатын-кызлар да кушылды. Очраган бер кешене кемлеген тикшереп тормыйча су белән коендырдылар. Төн уртасы җиткәнче авыл мәш килде. Ә яңгыр һаман яумады. Ходайның кодрәте җитми, шайтан да ярдәм итми иде. Яңа гына тикшелеп килгән уҗым кыякларын кояш көйдерде. Агач яфраклары саргаеп корыдылар, шымыр ботаклары ялаңачланып калды. Тирәк белән каен агачлары үлем күләгәсе төсле булып басып торалар иде. Күлләр, чишмәләр кырып киптеләр, кыялардан су китте, тегермәннәр туктап калды. Мал-туар арыкланды, өсләрендәге йылкылдап торган йоннары төсе уңып, тотам-тотам булып коела башлады. Иртәләрен инде көтүче Мифтахның кычкырып көтү куганы да ишетелмәс булды. Озын чыбыркысы да сызгырып шартламый иде. Менә җыен атнасы да җитте. Әммә бер генә дә җанлану әсәре күренмәде. Ындырларында әллә ничә еллык ашлык кибәннәре булган кешеләргә дә кунак төшем килми иде. Су буе шәп-шәрә. Елга үзәне кибеп, җансыз булып караеп ята. Язгы ташу актырган кызыл балчык өемнәре кабер эсләре шикелле калкып торалар. Быел базары да элекке еллардагыча түгел. Кибетләрнең күбесе ябык, ачык кибетләр алдында исә товар алучы кешеләр бөтенләй күренми. Товары да юк. Хәтта кабакта да кеше юк. Бары тик он рәтендә генә яшел чапан, ак бүрек кигән муллалар, кара җилән кигән мәзиннәр һәм янып торган кып-кызыл битле куштаннар гына керпә кушкан, күгәреп беткән он һәм ярма белән сату итәләр. Мал-туар рәтендә исә авыл агайлары соңгы атларын, сыер сарыкларын саталар. Өйләдән соң дин әһелләре киемнәренә сарган он тузанын каккалыйлар да, юынып, элекке еллардагыча иркен беседкада кайнар чәй ичәләр. Кеселәрен авырайтып баскан зур табыштан бик канәгать булып, алар халыкның бозылуы турында озак-озак гәп сатып утыралар. Авылда үлем җитем күренми әле. Әммә озакламый әҗәл килеп, үткен чалгысы белән дистәләгән кеше гомерен кисәчәген белеп торалар. Бер ише кешеләр йортларын ташлап, кая туры килсә шунда чыгып киттеләр. Икенче берәүләр арзанга гына йорт әйберләрен сатып, хатыны, бала-чагасының җанын асрарлык көрпә, алабута юнәтеп, читкә эшкә киттеләр. Өченче берәүләр сатардай нәрсәләренең барысын акчага әйләндереп, соңгы чүпрәк-чапракларын кешегә сакларга калдырып, ишек тәрәзәләренә такта кактылар да, имчәк балаларын кабык арбага утыртып, ашарларына азык тияп, бөтен җәмәгате белән читкә бәхет эзләп киттеләр. Ни язган булса да шушында күрермен инде, дип авылда калучылар да булды. Алар мулла белән мәзиннән һәм башка бай кешеләрдән 5 бәясе белән икмәк сатып алып, йырып чыккысыз бурычка баттылар. Бик ишле бала-чагалы ярлылар да авылда калды. Аларның өсләренә кияргә киндер күлмәге дә, ерак юлга чыгарлык акчалары да юк иде. Алар төрле үлән, тамыр-тымыр җыялар да шуларны киптереп, он итеп тарттыралар. Соңгы сыерларын да сатып, кышлык азык юнәтәләр иде. Җәй урталарына таба иске кибәннәр әкрен-әкрен шиңеп бетә. Ә кибән хуҗаларының кесәләре акча белән тула башлады. Мулла белән мәзиннең бурычка алучыларны терки торган калын кенәгәләрендә көн саен яңа исемнәр арта бара. Гыймади да берничә таякны яңа тамгалар белән сырлап бетерде. Миңлебай вафасы калага эшкә китте. Сафа хатыны белән киңәшкәннән соң авылда калырга булды. Өлкән абыйсы Тол Таҗи да ярлыга кая барса да язмыш дип бер кая кузгалмады. Ул хәтта кышлык запас та кайгыртмады. Бер уйлаганда ул бала-чагасыз, хатынсыз, хәтта кәҗәсе дә булмаган ялгыз бер кеше, авылдан беренче булып китәргә тиеш иде кебек. Байлар белән куштаннар Таҗиның авылда калуын күргәч, монда бер хикмәт бардыр, дип шикләнә борчыла башладылар. Бөтен тирә-якта якынлашып килгән ачлыктан курыкмаучы бердән бер кеше шушы Тол Таҗи гына иде.
Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Икенче бүлек. Ач күләгәләр, тук бүдәнәләр. Көз туклык, муллык китермәде. Кичләрен хәзер су буенда егетләр дә гармон уйнап җырлап йөрмиләр. Игнәренә киянтә чиләк асып, киенгән-бизәнгән кызлар да тар сукмактан су алырга төшмиләр. Ташландык әвеннәр җимерек стеналары, тишек түбәләре белән ыржаеп утыралар. Аларның базлары ишелеп, мичләре яртылар җимерелгән, тап-такыр ындыр табаклары тигез ашъяулык шикелле җәелеп ята. Халык өеннән чыкмый. Урамнарда бер кеше күренми. Йортларның ишек тәрәзәләренә такта сугылган, кыйма такталарын, читән чыбыкларын ягарга ташып бетергәннәр. Мал-туар абзарлары җимерелгән, таланган. Мәзин дә хәзер кешегә биреп чыпта суктырмый. Шәмси мулланың хатыны да яңа сөлге ашъяулыклар эшләтми. Гомер буе станда сугу суккан кешеләр эшсез калдылар. Салым түләр вакытта килеп җитте. Авылга тройка атка утырып, Сапый старшина килеп төште. Старостага ничек эш итәргә кирәклеген күрсәткәч, авызыннан килгәнчә сыйланды да тагы китеп барды. Атлы стражник становойдан язу китереп китте. Берничә көннән соң кара мыеклы писарь авылдан узышлы старостага сугылып, тагы берничә киңәш биреп китте. Фәйзулла староста Соцкий белән Десятскийларга халыкны каравыл өенә җыярга кушты. Алар калайларын мончалабау белән муеннарына асып, кулларына ботаклы таяк тотып, һәр өйнең тәрәзәсен шакый-шакый. Әхмәдулла агай, җыенга бар! Гайнетдин абзый, җыенга! Старшина бөтен кешегә килергә кушты, дип, урам буйлап йорт борынча кычкырып йөрделәр. Ачлыктан кипшенеп агарган, шешенгән кешеләр салкын мич башларыннан көч-хәл белән төшеп, сәләмәләрен киделәр дә каравыл өенә киттеләр. Җыенда шау-шу, акырыш-бакырыш булмады. Крестьяннар башларын иеп, сабыр гына тик тордылар. Аларның йөзләре саргайып суырылган, нурсыз күзләре төпкә баткан. Арык беләкләрендәге кан тамырлары кабарып, кара бау шикелле үрелгән иде. Муенына җиз калайын асып, Фәйзулла староста килеп җитте. Мәзин белән Гыймады да биредә иде. Җәмәгать, начальство салымны соңгы тиененә чаклы түләп бетерергә куша, диде староста. Халык дәшмәде. Ничек итеп түләмисең инде? Җирдән файдаланабыз икән, димәк, салымында түләргә кирәк, диде Мәзин. Гыймады гөрелдәтеп бер кикерде дә, игеннең уңмавы патшага, начальствога кагылмый. Ансы Ходай Тәгалә эше, тәкъдир эше, диде. Шатан Сәләхинең кияве өстенә тула чикмән, аягына тишек итек кигән Фәхри кинәт. Андырында кибәне булган кешеләргә алай сөйләве ансат. Аларга нәрсә? Алар әйтерләр дә, түләрләр дә. Ашарына икмәге булмаган кешеләр нишләр? Битләрен сатып түләсеннәрмени? Дип кычкырды. Әле бөтенләй аңгыраеп җитмәгән берничә кеше аны яклап тавыш бирде. Фәйзулла староста. Теләсәң каян тап, теләсәң ни белән түлә. Патшаның анда эше юк. Мужик икәнсең, түләргә тиешсең, дип кычкырды. Патша салым түләткәнче, безнең ничек җан асраганыбызны сорасын иде, дип каршы җавап кайтарды Фәхри. Ни сөйләгәнеңне уйлап сөйлә, егетем. Патшага тел тидерәсе булма. Телеңне тый, югыйсә, дип җикерде староста, һәм түшендәге җиз калаена кагылып алды. Шулай, патшага тел тидергә ярамый, дип, Мәзин белән Гыймады да аның сүзен җипләделәр. Патшаның шуннан башка эше юк дип беләсеңме әллә? Синең ач торуың турында гына уйлыймыни ул, дип өстәде Фәйзулла, һәм катгый итеп, җәмәгать, мин сезгә начальство боерыгын гына тапшырдым. Калган ягын үзегез беләсез. Соңыннан миңа үпкәләмәссез, барыбер түләтәбез, дип сүзен бетерде. Юкның нәрсәсен түләтәсең, диде кемдер. Аптырама, булмаса, бик шәпләп чыбык белән суктырырбыз, аннары булгач алырбыз. Чыбык барыгызга да җитәрлек, диде староста. Салым түләүне уена да китермәгән кешеләр калтыранып, куырылып куйдылар. Шуның белән җыен таралды. Иртәгесе көнне Фәйзулла староста волостька китте. Аннан кайткач, Соцкий һәм Десятскийлар белән бергәләп үзенең вазифаларын башкарырга кереште.
Ул салым түләмәгән кешеләрнең йортларына кереп, аларның соңгы арык сыерларын, бозауларын яки аягында көчкә басып торган арык атларын алып чыгып китте. Мал-туары булмаганнарның соңгы алабута онын, соңгы мендәрен һәм чүпрәк чапракларын алып чыктылар. Хуҗаларыннан алган мал-туарны десятскилар староста ишек алдына җыйдылар. Әйберләрне каравыл өенең чоланына китереп ташладылар. Хатын-кыз һәм бала-чага әйберләрен алып чыкканда кычкырып елый-елый бирмәскә тырыштылар. Фәйзулла белән Соцкий аларны сүгә-сүгә читкә этеп җибәрәләр, тибеп егалар иде. Хатын-кыз белән бала-чага шулай үкереп елый-елый идәндә яки каткан җирдә ятып калдылар. Бөтен гаиләләре белән авылны ташлап киткән кешеләрнең ишекләрен каерып кереп, йортларында калган һәммә әйберне җыеп чыктылар. Алып чыгарлык әйберләре булмаса, салымны аларның туганнарыннан түләттеләр, яисә йортларын, каралты-кураларын саттылар. Буларны авыл байлары сатып алдылар да, утынга турап, алачыкларына өеп куйдылар. Бирердәй бер әйбере булмаган кешеләр дә байтак иде. Андыйларның көннәре, төннәре кайгыдан каңгыра буза. Алар инде көн исәбендә югалтканнар. Һәм әҗәлебез ачлыктан булырмы, чыбык белән суктырганнан булырмы дип, кайсы алданрак киләсен көтеп яшиләр иде. Калага эшкә киткән Миңлебай вафасының да сыерын алып чыктылар. Берәү дә Патый карчыктан курыкмады. Берсе дә Миңлебай картның кылган яхшылыкларын искә алмады. Вафаны яклап калуына кирәксенмәде. Сафаның да 2 яшьлек башмак танасы Фәйзулла староста ишек алдына күчте. Фәхригә дә шул ук язмыш килде. Таҗиның һәм иреннән яшь бала белән калган яшь кенә тол хатын Фахирәнең дә салымнары түләнмәгән иде. Фәйзулла Таҗиның йортын читләтеп узды. Ә Фахирә йортына таба бара башлаган Десятскийга. Анда ялгыз хатын гына калды. Аңа тимик, егетләр. Ничек тә бер түләр әле, диде. Әйбер җыю беткәч, Фәйзулла староста Фахирәне үз янына чакыртып алып, «Салымыңны нигә түләмисең?» дип сорады. Хатын йыртык яулык очы белән авызын каплап, уялып кына. «Ни белән түлимсең, Фәйзулла абзый? Үзең дә беләсең, бер нәрсәм дә юк бит», диде. «Теләгәндә табарга була. Синең кебек япь-яшь хатынга салым түләмәү уят түгелме?» диде Фәйзулла. «Бер мин генә түгел, бөтен кеше шундый хәлдә бит, Фәйзулла абзый. Алай бик кыссаң, соңгы самаварым белән мендәрләремне бирермен инде. Аннан башка да каравылые иске-мыскы белән тулган. Син безгә акча китер, акча. Куян алыйм мин аны. Теләгәндә табарга була, шундый япь-яшь хатын». Алар өй алдында сөйләшеп торалар иде. 50-не узган Фәйзулла белән 20 яшьлек Фахирәдән башка бүтән кеше юк иде. Фахирә күз яшьләренә төелеп, капкага таба китте. «Туктале, килен», диде аңа Фәйзулла. Фахирә туктады. Староста як-ягына каранып алды да, бик мәгънәле итеп: «Акчаңны әзерләп куй. Бүген кич өеңә үзем кирип чыгармын», диде. Фахирә аның бу сүзләренең мәгънәсен аңламады. Тиз генә капкадан чыгып китеп барды. Кич бөтен авыл яклап беткәч, Фәйзулла куенына ярты икмәк кыстырып өеннән чыкты. Хатынына: «Соцкий Хәлил янына барып кайтам әле», диде. Үзе туп-туры Фахирә өенә китте. Фахирәнең тәрәзәсендә уты юк иде инде. Староста әкрен генә тәрәзәне шакыды. Эчтән: «Кем ул?» дип куркынып сораган тавыш ишетелде. «Мин идем, Фахирә. Ач әле, акыллым». Тол хатынның күңеленнән акча алырга килгәндер карттәре дигән уй чагылып үтте һәм куркып кына җавап кайтарды: «Мин йокларга яттым инде, Фәйзулла абзый. Барыбер ач, яхшы киңәш белән килдем», дип Фәйзулла ишекне тартып карады. Ишек бикле булып чыкты. Шуннан ул тагы тәрәзә шакыды. Фахирәнең тавышы тыны ишетелмәде. Староста аның сайын шакый бирде. Фахирә куркуыннан калтырана-калтырана ишекне ачты да мич артына кирип китте. Фәйзулла тиз генә бусагадан атлап, туп-туры мич артына китте. Куеныннан ярты икмәк чыгарып, аны киштәгә куйды. «Синең кебек яшь хатынга акча таба алмау уят ул, Фахирә», дип кулын аның иңбашына салды. Фахирә куштанның ниятен сизеп, куркуыннан катып калды. Фәйзулла аны көчләп мич артыннан сөйрәп алып чыккач кына хатын ялварырга кереште. «Алла хакы өчен мәсхәрә итмә, Фәйзулла абзый, Алла хакы өчен. Куркырлык берни дә юк, акыллым, куркырлык берни дә юк. Шундый яшь була торып, акча таба алмыйсың, әйе, яшьсең, чибәрсең», дип сөйләнде Фәйзулла.
Кешеләргә кычкырыйм микән әллә? Тик кем ишетер соң? Ярдәмгә кем килсен, дип уйланды Фахирә. Шул чак баласы уянды һәм ят тавыштан куркып кычкырып елап җибәрде. Фәйзулла аңа ипи сындырып бирде. Бала тәмле ипи исен сизүгә тынып калды, ипи кисәген кымсызланып эләктереп алды да тиз-тиз ашарга кереште. Куштан яңадан Фахирәгә омтылды. Көчле куллары белән аны кысып кочаклап алды. Ипи алып килдем, тагын китерермен. Алла боерса ач булмассың, салымыңны да үзем түләрмен. Яхшылыкны аңламасаң, бу бәхетнең кадерен белмәсәң, ул чагында үзеңә үпкәләрсең. Ялангач тәнеңә юеш тал чыбыгы сызгырып төшә башлагач, мине исеңә төшерерсең дә соң булыр. Баланың йотлыга-йотлыга ашыгып ипи чәйнәгәне һәм тышта җил улаганы гына ишетелә иде. Хатын актык көчен җыеп, старостаның кулыннан ычкынырга омтылып карады. Әммә чамаламыйчарак талпынды. Башы белән сәке читенә бәрелеп егылды да хушын җуйды. Фахирә Фәйзулланың кайчан киткәнен хәтерләмәде. Башында утлы очкыннар шикелле салым, акча, ипи, чыбык, мәрхүм ирем, староста дигән уйлар гына бетерелде. Колак төбендә хурлыклы җыр сүзләре яңгырады. Баласы исә сәкедә тып-тын гына ипи ашап утыра иде. Берничә көннән соң тегермәнче Фәйзулла старостага буада мәйет барлыгын килеп әйтте. Фәйзулла пүнәтәйләр ияртеп шунда китте. Мәетне судан чыгардылар. Кечкенә баласын күкрәгенә кысып, суга батып үлгән Фахирә иде бу. Ачтан үлгәнче болай үлү хәерлерәк дигәндер, диде Фәйзулла. Һәм пүнәтәйләргә өеннән тапкан әйберләрне каравыл йортына илтегез. Салымын түләр өчен булыр, диде. Мәетнең өстенә иске чыпта каплады да Десятскийларга бу хакта становойга хәбәр итәргә кушты. 2 көннән соң доктор һәм 2 стражник ияртеп становой килде. Доктор Фахирәнең мәетен ярып карагач, становой аны күмәргә рөхсәт итте. Фәйзулла салым җыю турында түрәгә хәбәр итте. Салымны түли алмыйлар, ваше благородие. Алырлык нәрсәләре юк. Минемчә, бер генә юл калды, диде ул. Становой моның нинди юл икәнен бик яхшы белә иде. Ул җавабын шундук бирде. Ярый, башлагыз. Бөтен эшне бер юлы битерик. Барсы да әзерме, диде. Тырыш Фәйзулла чыбыкларны алдан ук әзерләп куйган иде. Нечкә тал чыбыклары сызгырып ач кешеләрнең аркаларына төште. Чыбык белән суктырганны күтәрә алмыйча күп кеше җан бирде. Исән калганнары кычкырып ыңгырашып ята торгач, аңнарын җуеп тынып калдылар. Стражниклар аларны авыр итекләре белән типкәләп аңнарына китерделәр дә башкаларга урын бирер өчен бер читкә кудылар, яисә арык, хәлсез атка салып өйләренә озаттылар. Шишеп чыккан аркаларындагы кызарып янган яралары белән алар эскәмиядә йөз түбән яттылар. Тәннәрен телгәләп бетергән бу чыбык эзләреннән җылы кан тамчылары саркып тама иде. Ачлыкның иң котырган чагында авылда зур янгын чыкты. Хатыннар ахвах килеп кычкыра, бала-чага куркудан чырылдап елаша башлады. Староста көчәнеп, «Пожар! Пожар сүндерергә чыгыгыз! Балта, чиләкләр чыгарыгыз! Тиз булыгыз!» дип кычкырды. Ләкин берәү дә чыкмады. Малларын җаннарыннан кадерлерәк күргән кешеләр генә ыгы-зыгы килеп йөгерә-йөгерә, әйберләрен уттан иминрәк җиргә су буена ташыдылар. Ачлар битараф бер кыяфәттә аларны карап тордылар. Һава тып-тын, бер җил әсәре юк иде. Ындыр табакларында инде запас салам калмаган, аны өй һәм каралты түбәләреннән дә ташып бетергәннәр иде. Утка да азык юк иде. Шуңа күрә озакламый янгын басылды. Юан имән бүрәнәләреннән салган тегермән амбарлары гына авыл өстенә кызыл шәүлә салып төн буе янды. Янгын иртәгесе көнне өйлә вакытларында гына сүнде. 4 ташлы зур тегермән урынында кайнар көл иеме генә торып калды. Утта бөтен малыбыз янып бетә дип, төн буе котлары очып чыккан куштаннар, тегермәнче үзе яндырган моны. Ул карт мәлгуннең үзен тотып утка ташларга кирәк, дип шаулаша янган тегермән тирәсендә тулгандылар. Тик аларны яклаучы булмады. Шуннан соң куштаннар тегермәнчене эзләп киттеләр, ләкин таба алмадылар. Эшсез буш торган тегермәнен тегермәнче кирәксенмәгән күрәсең. Озакламый бу турыдагы сүзләр тынды. Куштаннар хәйләкәр тегермәнчедән үзләренә тиешле өлешне алдылар ахры. Янгын турында бүтән сүз куертмадылар. Тегермәнче үзе исә аренда хакында түләмичә Мәүлә Кылыдан китеп юкка чыкты.
Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Өченче бүлек. Сасы сазда бакылдашу. Казан каласының татарлар яши торган өлешендәге пычрак урамнарның берсендә зур гына таш мәдрәсә йорты калкып тора. Мәдрәсәдән Кабан күленә төшә торган сукмак буйлап, кулларына янчык кымган тоткан, иң башларына сөлге салган шәкертләр тыз-быз йөреп торалар. Мәдрәсә эчендәге тавыш шау-шу урамга чаклы ишетелә. Җир идәне балчык измәсенә әйләнгән кечкенә аш өендә, стена буенда борыннары төшкән дәү корсаклы тәбәнәк кенә берничә самавыр утыра. Бөтен бүлмәгә әче сөре исе сеңгән. Шәкертләр идәнгә тез чәнчеп утырган хәлдә самавырларда аш пешерәләр. Кайсысыдыр узган атнадан бирле юылмый яткан тәлинкәләрне кагаз белән сөртә. Берничә шәкерт тәһарәт ала, калганнары кайнар су белән салкын су әзерләп куеп, урын бушаганны көтеп торалар. Биредә әти-әниләре янында торып, мәдрәсәгә сабакка гына йөрүче шәһәр мишчаннары һәм сәүдәгәр малайлары да бар. Алар бәлеш, сумса, пирожный ашыйлар, гел мәдрәсәдә яши торган иптәшләрен дә сыйлыйлар. Аннары мәдрәсә чырмасына менеп, яшереп кенә тәмәке тарталар. Өске каттагы ситса шаршау белән генә бүленеп алган бүлмәләрдә аякларын бөкләп мендәр өстенә утырган килеш Коръән ятлыйлар. Бер ишеләре үзе тирәсенә тезләнеп утырган үсмер малайларга дәрес бирә. Почмакта ике шәкерт варислар арасында мал бүлүгә кагылышлы буталчык бер мәсьәлә турында кызып-кызып бәхәсләшә. Шунда ук бер шәкерт кулдан ясаган җәзбә белән шамаил сыза. Бер читтәрәк таза гына сакаллы бер егет тирә юнендәгеләргә һичбер илтифат итмичә үз китабының бит кырыйларына тырышып-тырышып иптәше китабындагы язуларны күчерә. Бүлмә эчендәге шушы шау-шуда Сукыр Суфиның көйләп Коръән укыган тавышы йотылып, югалып кала. Әнә өч егет якын ук килеп җыелганнар да кайсы фәхешханәдә төн куңганнарын, кайсы кабакта аракы эчкәнлекләрен һәм типтерер өчен кайдан акча алганлыкларын пышылдап кына сөйләшәләр. Сыйныф бүлмәсендә Дәмулланы көтеп торган унлап шәкерт дөньяда ничә Алла барлыгы турында моназара кылыша. Мәдрәсә капкасы төбенә кер генә туры парат килеп туктады. Өр-яңа чанадан өстенә кындыз якалы янут тылып, башына һәйбәт камчат бүрек кигән бер кеше төшеп, тиз генә капкадан керде дә, пычранып беткән таш баскычтан өскә менеп, як-ягына каранып тормастан, туп-туры сыйныф бүлмәсенә таба узды. Ул ишектә күренү белән бүлмәдәге шау-шу тынып калды. Шәкертләр урыннарыннан сикерешеп тордылар. Керүче кеше кычкырып сәлам бирде дә, «Исәнмесез, шәкертләр?» дип өстәде. Бөтен мәдрәсә эчендә «Ефим поп килгән, әйдәгез моназарага киттек» дигән тавышлар яңгырады. Ефим Малов мәдрәсә тормышы, мәдрәсә гадәтләре белән яхшы ук таныш булган атаклы бер миссионер иде. Кай вакыт ул мәдрәсәгә үзе килә, кай вакыт исә шәкертләрне үз өенә чакыра. Татарның дини һәм гөләмә даирәләре белән даими багланыш тота. Монда ул үзенең миссионерлык эшенә кирәкле белемне ала иде. Берничә минуттан сыйныф бүлмәсенә шәкертләр кереп тулды. Сакаллылардан алып яшүсмерләргә хәтле җыелдылар. Исәнләшеп сәлам алышканнан соң ук моназара үзеннән-үзе кызып китте. Сүз Алла бер генәме, әллә берничәме дигән мәсьәлә хакында иде. Ефим поп Алла бер генә ди, ә шәкертләр Алланың берничә булуы мөмкин дип испат итәргә тырышалар иде. Поп ул заманда шәкертләргә мәгълүм булган мондый формуланы китерде. Әгәр Аллалар күп булса, алар үзара талашып, сугышып бетәрләр иде, диде. Шәкертләр төкерекләрен чәчеп, кулларын бутый-бутый попка ябырылдылар. Лә нәсәллим, дөрес түгел. Аллалар күп, алар бере-бере белән килешеп эш итәләр. Ни өчен Аллалар дус яшәп, дөнья белән үзара тату идарә итә алмасыннар? Ефим поп, ислам дине белгече кебек, Коръәннән өзекләр китереп, шәкертләрнең башын катырып бетерде. Ә шәкертләр аның саен кыза барып, берничә Алла барлыгын мантыйк буенча испат итәргә мөмкин дип, миссионерны ышандырырга тырыштылар. Коточкыч шау-шу купты. Беркем дә бер-берсен тыңламады. Тәрәзә пыялаларыннан булганчык су ага башлады. Тынчу, бер күис белән тулган сыйныф бүлмәсе
бакалар бакылдашкан сасы сазлыкны хәтерләтә иде. Бәхәснең кызып җиткән бер чагында бүлмә ишеге төбенә Дамулла Кәрим ахун килде. Ул шәкертләр артына пысыбрак моназараны бер авык тыңлап торды да, миссионер белән бәхәскә керәсе килмичә мәдрәсәдән шыпырт кына чыгып китте. Кызып җиткән шәкертләрнең телләренә ни килсә, шуны кычкыра башлауларын күргәч, Ефим поп җавап бирмәс булды. Үзе янында утырган ике шәкерткә: «Иртәгә миңа килегез. Бүген башлаган бәхәсне шунда төгәлләрбез. Биредә мин бүтән кала алмыйм. Башым авырта башлады», – дип урыныннан кузгалды. Шәкертләр тайпылышып юл бирүгә, поп бүлмәдән чыгып китте. Ул мәдрәсәдән киткәч, шәкертләр: «Картның кирәген бирдек соң. Поп тәмам телсез калды. Әйтергә сүзе булмагач чыгып тайды шул», – дип мактаныштылар. Кайберәүләр исә аны кызганган сыман: «Коръәнне дә Мөхәммәд галәйһиссәлам хәдисләрендә аңлый үзе. Кәферләрнең тәмугта янасында белә, ә үзе һаман шулар арасында кала. Ни сәбәпле ул мескен поп хак дингә күчми икән?» – дип сөйләнделәр. Ефим поп исә үзен бер дә мескен санамый иде. Аңа шушы шәкертләр үзләре кызганыч иде. Шуны уйлап, ул мәдрәсә капкасыннан чыкты да, үзен көтеп торган чанага утырып, өенә кайтып китте. Шәкертләр исә юеш бүлмә, сасы коридор, тузанлы сыйныфларга таралыштылар. Мәдрәсә үзенең гадәттәге хәленә кайтты. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Дүртенче бүлек. Гөнаһны фаш итү үзе гөнаһ. Ефим поп тарафыннан бәхәсне дәвам итәргә чакырылган ике шәкерт әйтелгән вакытка аның йортына килде. Алар икесе дә өлкән сыйныф шәкертләре булып, озакламый мулла булып китәргә тиешләр иде. Шәкертләрнең берсе озын буйлы, ябык тәнле, очлы иякле, киң маңгайлы, төпкә батып торган кечкенә зәңгәр күзле егет, ерактагы бер татар авылы мулласының малае иде. Ул бик кызу һәм оста моназарачы иде. Икенчесе озын буйлы, юан гына гәүдәле, табак битле, кара мыеклы, 22 яшьләрендәге бер егет, Мәүлә Кылы авылының имамы Шәмси мулла малае. Әсма остабикәнең яраткан иркә баласы Барый Мәхдүм иде. Алар инде Ефим поп йортына 2 ел буе килеп йөреп, шул вакыт эчендә бай миссионерның йортында үзләшеп беткәннәр. Һәрвакыт үзләрен ачык чырай белән елмаеп каршы алучы сөйкемле генә асрау кыз белән дә танышып өлгергәннәр иде. Шәкертләр аның зифа буена, дәртле йөзенә сокланалар. Урысчаны ватып җимереп булса да, аны сүз белән әвәрә кылалар. Шушы яшь кыз белән сөйләшү алар өчен Ефим поп йортына тарта торган бер җим иде. Кыз бигрәк тә Барыйга ягымлы карый иде. Ул һәрвакыт Барыйга якынрак килеп, аңа таза ботлары белән кагылырга, янып торган дәртле күзләре белән аның күзләренә карарга тырыша. Ефим поп озак көттермәде. Кунаклар янына чыгып, алар белән ике куллап күреште дә, ягымлы бер тавыш белән: «Рәхим итегез, мәхдүмнәр», – диде. «Бүген без килергә уйламаган идек тә, вәгъдәбезне бозасыбыз килмәде инде», – диде Гали исемле озын шәкерт. «Нигә?» «Яман салкын. Безнең юка җиләннәр мондый суыктан начар саклый шул». «Шулай, билгеле, шулай. Сезгә чалбар киюдә тыелган бугай әле». «Тыелса да, чалбары булган кеше кия, чалбары булмаган кеше нәрсә кисен?» «Ах, сезнең язмыш», – диде поп кызганып. Бай мулла малае Барыйга иптәшенең бу сүзләре ошамады ахры. Ул сүзсез генә бер аягын икенчесе өстенә атландырып куйды. Озын пыстау казаки чабулары астыннан балакларын читек балтыры эченә тыгып кигән өр-яңа кара чалбары күренде. Ул үзен ярлы шәкертләр шикелле мескен санамыйм дип әйтергә дә җыенган иде. Шул вакыт бүлмәгә асрау кыз кереп, Ефим попка мөрәҗәгать итте. Сүз шунда бүленеп калды. Аннары тагы сүз арты сүз чыгып, әңгәмә башланып китте. Асрау кыз яңадан ишеккә килеп, Ефим попка тагы ниләрдер әйтте. Ефим поп урыныннан кузгалды,
Әдәпле генә итеп шәкертләргә икенче бүлмәгә чыгарга кушты. Барысы да ишеккә таба киттеләр. Шаян асрау кыз, юри эшләгән сыман, иң арттан чыгып килгән Барыйның юлына аркылы төште. Барый узышлый аның түшен сыйпап алды. Кыз тиз генә аның ботын чиметте. Башкалар моны сизмәде. Күрше бүлмәдәге өстәлгә 3 кешелек итеп мул гына табын әзерләнгән иде. Шәкертләр өстәл янына утырдылар. Ефим поп кунакларның каршысына урнашып, аларны бик тырышып сыйларга кереште. Шәкертләр үзләрен берәр татар сәүдәгәрендә аш мәҗлесендә утырганда хис иттеләр. Бер үк кашык белән икра, маринад алдылар, төрле закускаларга үрелделәр. Шул ук вакытта рюмка тотарга да онытмадылар. Миссионер тәҗрибәдән чыгып, шәкертләр алдында тәмле азыктырганда, алар белән җитди сүз сөйләшеп булмавын белә иде. Сөйләшү тиешле нәтиҗә бирсен өчен, кунакларны бер кадәр исертергә дә кирәк иде. Ниһаять, кунаклар тәлинкәләрен бер читкәрәк этеп куйдылар. Шәкертләр кичә мәдрәсәдә кузгалган моназараның дәвам итүен көтәләр иде. Ләкин аларның көткәне булмады. Миссионер сүзне бөтенләй икенче мәсьәләдән башлады. Ефим поп нәкъ менә бүген сөйләшәсе сүз өчен инде 2 ел буена аларны үзенә чакырып сыйлаган. Шуның өчен Кәрим ахун мәдрәсәсенә барып йөргән иде. Менә сез 10 ел буе үзегезнең сасы мәдрәсәгездә ятып, ни алдыгыз, нәрсәгә ирештегез инде, диде ул. Белем алдык, диде Гали. Белем? Алай икән. Ә сезнең ул белемегез нигә ярый соң? Ничек нигә ярый, диде Барый. Менә мәсәлән, мин авылыма кайтып мулла булам, балаларга дин укыта башлыйм, кешемнән килгән кадәренчә аларны кыямәт көнендә булачак газаплардан коткарырга тырышам. Ә хәзер сезнең авыл халкы ялгыш юлдамыни? Синең әтиең аларны дөрес юлга өндәмимени? Көтелмәгән бу сораудан 2 шәкерт тә аптырап калды. Ефим попка шул гына кирәк иде. Ул бик канәгать төс белән яңадан сүзгә кереште. Мәхдүм туганнар, сезнең авыл халкының тоткан юлы дөрес. Алар туалар, газап чигеп яшиләр, аннары үлеп китәләр. Алар өчен шуннан да дөрес юлны Ходай үзе дә уйлап таба алмас иде. Сезгә алар өчен кайгырасы юк. Сезгә күбрәк үзегез турында уйларга кирәк. Барый, дөрес түгел дип кычкыра башлаган иде дә, миссионер кулын күтәреп аны сүзеннән туктатты. Сабырлык кирәк, сабырлык, Мәхдүм. Без хәзер бәхәс кылмыйбыз. Башта мин әйтеп битерим, аннары син үз фикереңне әйтерсең. Татар шәкертләрен ислам дине ялган дин, христиан дине генә чын дин дип ышандырып булмаслыгын карт миссионер бик яхшы белә иде. Шуңа күрә ул бу юлы Алланы бөтенләй инкар итү юлына басты, атеист кабыгына керде. Алай булгач, ни өчен син үз динеңне генә чын дин дип исәплисең? Ни өчен христиан диненә генә өндисең? Дип каршы төште Барый. Хикмәт тә шунда шул, диде поп. Без Россиядә яшибез. Безнең императорыбыз православный, рәсми динебез христиан дине. Бу дин бездә власть көченә һәм байлыкка таяна. Аны яклаучыларга, бигрәк тә аның гөләмәсенә безнең император бик юмарт акча өләшеп, бәхетле, иркен тормыш тудыра. Әнә шул сәбәпле без чын күңелебездән тырышып ул дингә хезмәт итәбез. Мине аңладыгызмы инде? Европада католикларга яки протестантларга, Төркиядә мөселманнарга, Кытайда буддачыларга карата да шул ук хәл. Әгәр дә мөселманнар мине менә шушындый яхшы йорт, яхшы эс-баш, менә шушындый яхшы шартлар белән православныйларга караганда яхшырак тәэмин итә алсалар, ышаныгыз, мәхдүмнәр, мин ислам диненә хезмәт итәр идем. Халыкны шушы дин бердән-бер дөрес дин дип танырга өндәр идем. Патшалар нигә бер динне икенчесеннән өстен күрәләр? Барлык диннәр дә тигез булгач, нигә дин тоту иргә куймыйлар? Патшаганнан ни зарар? Бусы, энем, икенче мәсьәлә. Бусы инде патшаның үз эше. Без инде үз мәсьәләбез турында гына сөйләшик. Менә шулай, мәхдүмнәр. Берәр эшкә яраклы белем генә чын белем була ала. Ә сезнең белемнән беркемгә дә файда юк. Сезне бик кызганам мин, бик кызганам. Шәкертләр бер-ике сүз белән генә миссионерга каршы төшеп карадылар. Тегесе исә аларның дәлилләрен бик ансат юкка чыгарып, сиздерми генә үзенең төп максатына якынлашып килә иде. Алла бер генә булганнан безгә ни файда да, Аллалар бишәү булганнан ни зарар.
Гайсәне Алланың улы дигән белән сез ни оттырасыз да, аны пәйгамбәр дип атап ни йотасыз. Авыл мужиге ботын кашыйм дип, кулын кесәсенә тыккан саен, садака акчасы көтә торган мулланың тормышы нәрсәгә илтә? Үзегез уйлап карагыз. Барый ачуы килеп. Нигә мулла фәкыйрь яшәргә тиеш? Дип сорады. Сезнең авыл бәлки зур, бай авылдыр, диде поп аңа каршы. Сезнең атагызның бәлки әллә ничә кибән сукмаган ашлыгы да бардыр. Әмма ул байлык мәңгелек түгел бит. Әгәр дә авыл ярлыланып, кибәннәрең бетсә нишләрсең? Синең бу белемең ул чагында нинди файда бирер? Ходай мәрхәмәтеннән ташламас әле, ачтан үтермәс. Мәрхәмәтеннән ташламас дисеңме? Ташламас, көт. Менә хәзер кайбер авылларда ачлык, халык чебен урынына кырыла диләр. Синең ул мәрхәмәтле Аллаң кайдасың? Аллага ышану, пәрәвез җибенең ныклыгына ышану белән бер ул. Тук яшәргә теләгән кеше үз-үзенә генә ышанырга тиеш. Чын инану менә шул ул. Ярый, синеңчә дә булсын, мәхдүм, диде Ефим поп Барыйга таба иелә төшеп. Син мул, иркен тормышта яшәрсең ди. Ә менә Гали мәхдүм нишләр? Аның атасының шушындый суыкларда туңмасын дип, улына гади бер кайры тун җибәрерлек тә хәле юк. Ә Гали мәхдүм бәлки атасыннан да ярлырак яшәр. Шулаймы? Шулай, язмыштан узмыш юк. Бер ни дә эшләп булмый. Әти юлыннан китәргә туры килә. Башка юл эзләргә соң инде, диде Гали. Нигә соң булсын? Нишләргә соң? Миссионер әнә шул сорауны көтеп кенә утыра иде. Ул шәкертләргә игътибар белән күз йөртеп чыкты. Теләсәгез, мин сезне чын белем ала торган җиргә урнаштыралам. Сезгә укыган чагыгызда ук җитәрлек акча бирәчәкләр. Тик бер шарт белән. Шәкертләр сагая калдылар. Нинди шарт? Ефим поп һәр сүзен иҗекләп. Исемегезне, фамилиягезне һәм динегезне алмаштырырга кирәк, диде. Барый, астагфирулла, диде дә тиз генә торып ишеккә ташланды. Миссионер аны тотып калуны кирәк санамады. Анысы китсә китсен, тик икенче кыш өркеп эчеп чыгып китмәсен. Гали кып-кызыл булып, маңгаена эре-эре тир бөртекләре тибеп чыккан хәлдә, күзен иконаларга төбәп, туктаусыз папирос суыра-суыра креслосында утыра бирде. «Берәрне тотып җибәрәбезме, мәхдүм?» – диде миссионер кунагының рюмкасына аракы салып. Гали дәшми-тынмый эчеп җибәрде дә яңадан папирос кабызды. Поп кунагына якынрак килеп утырды. «Мин мондый тәкъдимне сиңа күптән әйтергә җыенып йөри идем. Мин сине көчләмим, үз ихтыярың. Тик шуны уйла. Бер яктан мулла булып, фәкыйрь яшәү, икенче яктан байлык, бәхет, кадер, хөрмәт, чибәр хатын. Теләгәнеңне сайлыйсың». Гали башын тәрәзәгә таба борды. Еракта Сөембикә манарасы ялтырап күренеп тора иде. Аны беренче тапкыр күргәндәй, манараның нечкә очына карап торды. Егеткә кемдер шаркылдап көлеп җибәргән төсле тоелды. Әйләнеп карады. Көлгән тавыш тынды. Кемнеңдер кызганыч бер тавыш белән үкереп елаганы, әкрен генә ыңгырашканы ишетелде. Галинең башын селкеп, «Юк, мин алай итә алмыйм», дип кычкырасы килде. Күзе ишеккә төште. Ишектән аңа асрау кыз елмаеп карап тора иде. «Табынны җыеп ал», диде поп кызга. Гали бер сүз дә әйтмәде. Кыз табынны җыярга кереште. Яныннан узганда егеткә өметләндергеч ягымлы бер караш белән күз сирпеде. «Әйдә, Гали, икенче бүлмәгә чыгыйк», диде миссионер тынлыкны бозып, һәм авыраеп калган егетне култыклап ишеккә таба атлады. Барый парадный ишеге төбендә торган киез катасын тиз генә аягына киеп, башына бүреген каплады да, тунының җиңнәрен кияргә дә өлгермичә, миссионер йортыннан йөгереп чыгып китте. Кремльдән чыккач кына ул исенә килде. Тунын киеп, шәһәрнең татарлар яшәгән җиренә, остазы Кәрим ахун янына йөгерде. Татарлар яши торган урамнар буп-буш иде. Каты йөгергәнгә йөрәге дөп-дөп типкән хәлдә, сулышы кабып, Барый Кәрим ахун йортының бусагасыннан атлады. «Хәзрәткә әйтегез, минем аңар ашыгыч йомышым бар», – диде ул. Кәрим ахун мәчеттән кайтып, гөләмә мәҗлесенә барырга җыенып тора иде. Башына ап-ак чалма, өстенә буйлы-буйлы бохар чапаны киеп, ул шәкерт янына чыкты. Барый ихтирам белән аның кулын үпте һәм шундук идәнгә тезләнеп, еламсыраган тавыш белән сөйләргә кереште. «Коткар, хәзрәт, хәер-фатихаңнан мәхрүм итмә. Мин харап була яздым». Мәхәббәт Кәрим ахун тәкәббер торышын үзгәртмичә кырыс кына: «Тор, ахмак, ни булды?
Жүнләп сөйлә, диде. Кичер, хәзрәт, шәфкатеңнән мәхрүм итмә. Бәлки ни булганын әйтмәскәдер. Берәр ялган сөйләп кенә чыгып китү яхшырак булмасмы дигән уй чагылып китте шәкертнең күңелендә. Әммә Кәрим ахун кырыс бер тавыш белән соравында булды. Ни булды? Ни хикмәт? Әйбәтләп сөйлә. Барый каушавыннан тотлыга булган хәлне сөйләп бирде. Эх, сез тинтәкләр, аңгыра башлар. Ник буталдыгыз сез ул карт иблис белән, дип ярсынды ахун. Мәхдүм дәшмәде. Бар, мәдрәсәгә кайт. Мәҗлестән соң шунда үзем кереп, барысын да тикшерермен, дип боерды ахун һәм төлке тунын киеп өеннән чыгып китте. Кич белән Кәрим ахун мәдрәсәгә килеп, сыйныф бүлмәсендәге лампыга ут алдырды һәм үзенең урынына утырып барлык хәлфәләрне чакыртты. Аннары барыйны китертеп, каршына тезләндерде дә булган хәлне яңадан сөйләргә кушты. Шәкерт курка-курка сөйләргә керешкәч, ул «Тинтәкләр, мөртәтләр!» дип кычкырып, аның сүзен бүлә торды. Шуннан соң Кәрим ахун киң җилкәле таза кизүгә камчы китертергә һәм барыйга идәнгә йөз түбән ятып, аркасын ачарга кушты. Бу монафикка исереклек кылганы өчен 10 камчы сугарга. Катырак сук, кызганма, диде. Кизү боерыкны төгәл үтәде. Гөнаһны фаш итү, үзе гөнаһ. Бу фасыйкка тагы 5 камчы өстәргә, дип кычкырды Кәрим ахун. Кизү бу боерыкны да үтәде. Камчы белән суктырганнан соң барыйга әйберләрен җыярга куштылар. Хәлфәләрнең берсенә иртән ат яллап, Мәхдүмне өенә кайтарып җибәрү эшен тапшырдылар. Кәрим ахун, әгәр дә Гали мәдрәсәгә кайтса, аның аягын кулын бәйләп, шундук үзенә хәбәр итәргә кушты. Икенче көнне иртән барыйны Мәүлә Кылыга кайтарып җибәрделәр. Кәрим ахун Шәмси мулла исеменә хат язып, хатны ямщик кулына тоттырды. Мәдрәсәдә Галинең кайтканын юкка көттеләр. Гали күренмәде. Казанда Кәрим ахунның бер шәкерте чукынып урыс булган, мулла малае кәфер булган, бер хәлфә чукынып марҗага өйләнгән дигән сүзләр таралды. Галинең монах киеме киеп, чиркәүгә кергәнен үзем күрдем, дип сөйләүчеләр дә булды. Икенче берәүләр аның бер кыз белән култыклашып, театрга кереп барганын күргәннәр имеш. Кайберәүләр Ефим поп ул егетне үтергән имеш, дип тә сөйләделәр. Халык арасында ачлык килүнең сәбәбе әнә шул шәкертнең диннән язуыннан икән дигән сүз дә таралды. Бик күп җирдә койрыклы йолдызлар күргәннәр, ул халыкка яңа афәтләр киләсенә икән, дип сөйләделәр. Хәтта кояш тотылуын да Галинең чукынуы белән аңлаттылар. Шәкертләр хәзер урамда күренсәләр, кешеләр «Чукынган, чукынган, керәшен!» дип кычкыра башлыйлар. Шәкертләрнең күзен дә ачтырмыйлар. Шуңа күрә аларның күбесе бу хурлаулар Гали аркасында дип аны дошман күрәләр иде. Әммә тынчу мәдрәсәдән котылган егеттән көнләшүчеләр дә юк түгел иде. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Бишенче бүлек. Әйтәм, аны авылда этмәче калмады. Мишәүләп җиккән парат, кар тауларын бер менеп, бер төшеп, урам буйлап көчкә чана тартып килә. Чанада бишектәге кебек тирбәлеп, мәдрәсәдән куылган Барый кайтып килә. Ниһаять, парат Шәмси мулла капкасы төбенә килеп туктауга, ямщик ат башыннан җиргә сикереп төште. Аның артыннан утырып кайтып аяган аякларын язгалап, кабыгыннан чыккан елан шикелле киезләр эченнән Мәхдүм үзе дә килеп чыкты. Капка төбендә берничә кеше басып тора иде. Барыйны танып алгач, алар: «Исәнмен, Мәхдүм? Исән-сау гына кайтып җиттеңме? Ахун ни хәлләрдә яши?» дип хәл-әхвәл сорашырга тотындылар. Булар авыл куштаннары иде. Алар арасында Гыймади белән Фәйзулла старосты да бар иде. Барый керфекләренә сарган бәсне мамык перчаткасы белән сыпырып алды да куштаннар белән күреште. Капкадан төлке тун кигән Шәмси мулла килеп чыкты. Барый ихтирам белән әтисенең кулын үпте.
Мулла улының кинәт кайтып килүенә борчуга төшкән, ләкин моны мужикларга сиздерәсе килми иде. «Сез, картлар, үзегез генә бара торыгыз инде. Мин Мәхдүмне өйгә озатып куйыйм», – диде ул. «Борчылма, хәзрәт, борчылма, үзебез дә эшләрбез», – дип, куштаннар тар сукмак буйлап әкрен генә китеп бардылар. Мулла белән улы тиз генә өйгә керделәр. Ямщик атларны ишек алдына кертте. Асрау кыз ишекне киң ачып, аларны каршы алды. Бары муенындагы шарфын чиште, тунын салып, аш бүлмәсе ягындагы сәкегә ташлады да, күшеккән кулларын уа-уа мич янына килеп җылыта башлады. «Туңып беткәнсең бит, улым, кулларыңны ишетмәдеңме? Менә бу төше җылырак», – дип сөйләнде Әсма, улының туңган кулларын тотып, мич яңагында йөртә-йөртә. «Кайтасыңны әйтеп, нигә алдан хәбәр итмәдең? Атлар белән җылы кием җибәргән булыр идек. Әйтми-нитми юлга чыгарга уйлаган. Бер яман хәл булмагандыр бит. Алла үзе сакласын», – диде мулла. Әсма улының җавабын көтмичә аш бүлмәсе ягыннан чыгып китте. «Алай, әллә ни юк, шулай да минем кайтуым бераз көтмәгәнчәрәк булды», – диде Барый һәм шундук сүзне икенчегә бору өчен: «Нишләп йөриләр бу мужиклар? Ник килгәннәр?» – дип сорады. «Бездә монда күңелсез хәл килеп чыкты әле. Бүген төнлә абзар түбәсен куптарып, 2 симез сарыгыбызны урлап чыкканнар. Аңарчы бызауны урлаганнар иде. 3нче көн мәзин бызавын да урлап чыкканнар. Соңгы вакытта угрылык бик ишәеп китте. Келәтләрне дә ватып керәләр. Хәер, ансыннан әлегә Ходай безне саклый. Булар берсе дә чит кеше эше түгел бит, үзебезнең авыл кешеләре эше. Алла сакласын. Ирек куйсаң, ниләр эшләмәсләр. Шуңа күрә иң шикле кешеләргә барып тентемәкче идек. Хәзер инде картлар үзләре генә киттеләр», – диде мулла. Асрау кыз самавыр кайнатты. Мичтә эчәк бавырлы бәлеш җылытып алдылар. Чигүле келәм өстенә табын җәеп, сөт өсте, симез каз ите, кабартма, паштет һәм кәрәзле бал куйдылар. Әсма стабика аш бүлмәсенә чыгып: «Әйдәгез, чәй әзер», – диде. Мулла белән улының ни турында сөйләшкәнен ишеткәч, ул түзмәде. Еламсыраган бер тавыш белән каракларны каргарга кереште. Ходай гына арсын иде үзләрен. Бугазларына аркылы килсен иде урлаганнары. Теге дөньяда да, бу дөньяда да рәхәт күрмәсеннәр иде, диде. Куштаннар тентүне бөтенләй ач калган йортлардан башладылар. Башта аларның шулай төркемнәре белән йөрүе ярлыларның күңелендә әллә казна безгә паёк, яки берәр төрле ярдәм җибәрде микән дигән кечкенә генә өмет чаткысы тудырган иде. Әмма өметләре бик тиз сүнде. Аларның моңсу күзләреннән һәм хәлсез генә җавап бирүләреннән бу ачларның инде урлап тамак туйдыра алырлык хәлдән узганлыклары аңлашылып тора иде. Бер йортта куштаннар бер кызга очрадылар. Кызның өстендәге киндер күлмәгенең ертыкларыннан кирләнеп каткан тәне күренеп тора иде. Ул мич алдында кечкенә казанда нидер пешереп ята иде. Өйгә кешеләр килеп кергәнен күргәч, кыз каушый калды. Казанның өстен мич капкачы белән каплап, әзерләп куйган йомычкаларын бер читкә ыргытты. «Нәрсә пешерәсең?» – дип сорады Фәйзулла староста кыздан. Кыз башына бөркәнгән чүпрәк белән авызын каплады да Фәйзуллага арты белән борылды. Староста соравын яңадан кабатлады, башкалары да якынрак килделәр. Киң сәкене яртылаш сүтеп, такталарын утынга якканнар. Сәкенең калган яртысында, каты такта өстендә, бер ир кеше йөз түбән ята иде. Ул көч-хәл белән башын күтәрде, тоңган бер караш белән килүчеләргә күз йөртеп алганнан соң: «Ни кирәк сезгә? Берәр яхшы хәбәр китердегезме әллә?» – дип сорады. Фәйзулла башы белән мичкә таба ымлап: «Нәрсә пешерәсез?» – дип сорады. Нәрсә пешерәсез дип сорыйм? Итме?» Сәкедә яткан кеше ахырда старостаның ни сораганын аңлады. Башын яңадан тактага салды. «Безнең нәрсә пешерүебездә сезнең ни ишегез бар? Ходай ни бирсә, шуны пешерәбез. Әйтәсең килмимени? Гаебеңне тану җиңел түгелдер шул», – дип, Фәйзулла тиз генә мич алдына барды да казанның өстен ачып, чыра белән актаргаларга кереште. Кыз мич артына кереп посты һәм старостаның ниләр эшләгәнен карап тора башлады. Фәйзулла казаннан кечерәк бер җәнлек боты эләктереп чыгарды. Куштаннар аптырашып калдылар. «Бу ни бу?» – дип кычкырды староста. Сәкедәге кеше яңадан башын калкытып: «Танымыйсыңмыни? Сезнең муйнагыгыз ич», – диде. Эт суйдыгызмыни? Суйсасың, синең үзеңне суймаган ич.
Эт ите ашамакчы буласызмыни? Ашамыйча нишлисең? Эттә мәчедә ашыйбыз. Ничек җан асрамак кирәк? Сәкедә яткан кеше ишек төбендәге канлы пычрак тире өеменә күрсәтеп: Этеңне бик кызгансаң, әнә тиресен алып кит. Истәлеккә булыр. Калдырсаң безгә ашарга ярар, диде. Фәйзулла таягы белән эт тиресен күтәреп карады да: Әйтәм, аны бүген күземә чалынмады. Әйтәм, авылда мәчеләр этләр югала, диде. Мич башыннан чәчләре тузгып беткән хатын-кыз башы күренде. Бу әлеге кызның ачлык тифы белән авырып яткан әнисе иде. Хатын мич башыннан төшеп Фәйзуллага: Бирмим, бирмим, соңгы кәҗәмне бирмим, дип кычкырды да гөрселдәп идәнгә ауды. Мич артыннан кызы чыгып әнисе өстенә иелде. Сәкедәге ир кеше уйга калган кебек, идәндә үлеп яткан хатынына беравык карап торды. Аннары карашын әнисенең мәете өстенә капланган кызына күчерде һәм хәлсез генә тавыш белән: Я, аш булдымы инде? Дип сорады. Кешеләр дәшми-тынмый гына өйдән чыгып киттеләр. Урамга чыккач, Фәйзулла тагын: Әйтәм, аны авылда көн сайын эт мәче азая бара, дип сөйләнеп куйды. Икенче бер йортта куштаннарны бала-чага гына каршы алды. Иң дәү дигәненә дә 7-8 яшьтән артык түгел иде. Алар иркен сәке өстендә ашыйсы килүләрен онытырга тырышып уйнап утыралар иде. Өйгә олылар килеп кергәч, уеннарын ташладылар. Берсе иңенә салган иске капчык чите белән кутырлап беткән шакшы борынын сөртте. Икенчесе сәләмәсенә төренергә кереште. Иң кичкенәсе бетчәләп, үлекләп беткән арык бармаган суырырга тотынды. Алар куштаннарның бөтен өй эшен тентүләрен, хәтта идән астында ачып карауларын күзләрен дә алмый карап тордылар. Әтиегез кайда? Дип сорады Фәйзулла. Әти үткән атнада базарга киткән иде. Безгә ипи, шикәр алып кайта, диде балаларның өлкәне. Кичкенәсе: Ипи, ипи, дип еларга ук кереште. Староста аңа: Шыңшыма, демек кере, әниең кайда? Дип кычкырды. Әнинең башы авырта, йоклый, әнә, дип бала мич башына күрсәтте. Куштаннарның берсе йоклаган хатынны уятыйм дип кулын мич башына сузды. Хатынның тәне ягылмаган мич кирпеченнән дә салкынрак иде. Шуннан соң әлеге куштан башкаларга ымкакты да ишеккә таба китте. Бик тырыш хатын иде. 2 кеше чаклы эшләр иде. Урак урганы өчен көненә 5 тиен артык өстәп бирсәң дә жәл түгел иде. Авыр туфрагы җиңел булсын мискеннең. Ә сез әтиегез кайтканны көтегез. Елашмагыз, диде ул балаларга таба борылып. Кайбер өйләрдә алабута, имән чикләвеге ыны, агач кайрысы, ниндидер үләннәр тапканнар. Ләкин бер кайда да ит, яисә сөяк калдыгы күренмәде. Күренсә дә, алары үлгән эт яки мәче калдыгы иде. Иң шикле кеше Тол Таҗи йортын тентүне иң азакка калдырганнар иде. Бу юлы аны читләтеп үтмәячәкләрен Таҗи үзе дә сизде. Шуңа күрә куштаннар аның өенә якынлаша башлагач, ул урамга чыкты. Аның йорты тирәсендә кыйма-мазар да, каралты-кура да юк. Өенең түбәсенә чаклы көрт басып киткән иде. Куштаннарның килеп җиткәнен Таҗи сүзсез генә көтеп торды. Ул ябыгып, сулып калган булса да, чырае башка ачларныкы шикелле үк котышкыч түгел иде. Таҗиның тәнендә көче бар иде әле. Күзләре дә элеккеге шикелле ялтырап, текәлеп сынап карый иде. Саумы, Таҗи? Ни эш бетереп йөрисең? Диде староста. Ни эш бетерим? Менә йөрим. Ашыкмыйсыңмы? Ашарыңа җитәме? Җитмәсә әллә бирергә җыенасыңмы? Юк, ашарыңа бармы диюем? Үземнеке булмаса сездә бар. Мулла белән мәзиндә дә бар, илдә чыпчыгылмый диләр. Таҗиның бу җавабы куштаннар эзли торган теге карак нәкъ шушы үзе икән дигән ышанычларын тагы да ныгыта төште. Ләкин тенти башларга берсенең дә кыюлыгы җитмәде. Һәр кайсы Тол Таҗиның кызып, ярсып китүеннән курка иде. Таҗи исә куштаннарның хәлен бик яхшы сизеп тора иде. Ул аларны тагы да куркыта төшәргә ниятләп булса кирәк, кисәк кенә: Нишләп йорт сайын кереп йөрисез әле сез? Дип сорады. Менә бит, Таҗи энем, абзарлардан терлек югала башлады. Менә шуның кем эше икәнен белмәкче идек, диде Гыймади. Тапкансыз эш. Тапмыйча, диде староста аның сүзен бүлеп. Ул бәндәләр мулла дип, мәзин дип, аксакал дип тормыйлар. Теләсә кемнең абзарына кереп, таза хайванын урлап чыгалар.
Ач булсалар да шулай итәргә ярыймыни? Аллага шөкер, законсыз җирдә яшәмибез ләбаса. Таҗи җиргә төкерде дә сүзләрен ачык итеп. Анысы гына әллә ни түгел. Ачларга ярдәм итәсе урында, болай үз сарыкларыгыз өчен борчылып йөри торган булсагыз, бара-тора үзегезне дә суеп ашамасыннар. Карагыз аны, диде. Куштаннарның тәннәре чымырдап китте. Әстәгъфирулла, дип куйды берсе. Таҗиның кем икәнен яхшы белгәнлектән, сүзне бүтән озайтып тормадылар. Кереп ине тентергә берсенең дә йөрәге җитмәде. Беренче кеше булып Гыймади абайлады. Ул Таҗиның сүзләрен шаяртуга санап. Таҗи әйтер ул, тыңлап кына тор син аны. Ярый киттек, картлар, бушка вакыт уздырмыйк, диде дә иң алдан чыгып китте. Аның артыннан башкалар да иярделәр. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Алтынчы бүлек. Караклар. Янгыннан соң күмерләнеп калган тегермән урыны турысында бер көтү ала карга каты карылдашып, әле җиргә төшәләр, әле нидәндер курыккан төсле күккә югары күтәреләләр иде. Куштаннардан берсенең шуларга күзе төште. Каргалар юкка җыелмагандыр. Анда бер нәрсә бардыр. Әйдәгез әле, картлар, диде ул. Җыйнаулашып тегермән янына киттеләр. Карга эзләре калган зур бер көрт янына җиткәч, аны таяк белән актарырга керештеләр. Әллә ни озак казырга туры килмәде. Зур бөтен икмәк чаклы саргылт бер әйбер килеп чыкты. Һәммәсе иелеп, карны чистартып карагач, ниндидер хайван карындыгы булып чыкты. Бу нәрсәнең теге югалган сарык эше икәнлегенә берсенең дә шиге калмады. Һәр кайсының күңеленнән Таҗи эше түгел бу. Ул яшереп маташмас. Сарыкның эшен урамга өе каршысына чыгарып ташлаудан да курыкмас, дигән уй чагылып китте. Кояш яктысында ялтырап, җемелдәп яткан тигез кар сахрасы уртасында, тирән генә чокыр буенда, түбәсенә чаклы көрт баскан кичкенә бер өй караеп күренә иде. Фәйзулла старостаның күзе шуңа төште. Һәм ул хәтеренә нидер килгән шикелле. Картлар, без бит көтүче Мифтах өен тентемәдек әле, диде. Дөрес, диделәр башкалары. Кайберәүләр, шул карт мәлгунның эшедер әле, дип тә куйдылар. Көтүче Мифтах күптән инде хатынын җирләп, бүтән өйләнмичә, 15 яшьлек шаян гына, шук кына кызы белән икәү яши иде. Куштаннар җыйнаулашып, картның өенә таба килгәндә, кызы чормага морҗа ябарга менгән иде. Үзләренә таба кешеләр килгәнен күргәч, ул көл салып тинәгән чүпрәк белән тиз генә морҗаны томалады да йөгереп аска төште. Соңар күгәндә генә эләгеп торган тәбәнәк ишекне көчкә ачып, кыз өйгә атылып керде. «Әти, харап булдык, безгә картлар килә!» дип кычкырды да мич артына качты. Куштаннар берәмләп өйгә керделәр. Көтүче карт чыбыркы ишкән булып сәкедә утыра иде. Чынында исә ул килүче кешеләргә ни дип җавап бирергә кирәклеген уйлый иде. Ниһаять, Мифтах карт урыныннан торды да, эренле күзләрен җиңе белән сөртеп, басынкы гына тавыш белән: «Рәхим итегез, картлар, керегез, керегез», диде. «Ни хәлдә яшисең? Ниләр эшләп ятасың?» дип сүз башлады Гыймади карт. «Рәхмәт, картлар. 20 ел халыкка хезмәт итеп, берәүнең дә ишегемнән башын тыгып, туңмыйсыңмы, ачтан үлмисеңме дип сораганы юк иде. Көтүче Мифтах җәй көне генә кирәктер шул. Рәнҗемәслек тә түгел. Ярый, ярый. Нәрсә ашап торасың соң?» Куштаннардан берсе киез астыннан чалгы кисәгеннән ясалган пычак тартып чыгарды. «Ач торганга охшамый бу карт дуңгыз. Менә пычагы канга буялган, ит кенә ашый күрәсең». Икенчесе әле әйткәннең тавышына ияреп: «Туңарга җыенмый, кыры утыңна яга», диде. Аннары: «Тегермән сайгаклары ич булар», дип, мич буенда илеп торган утыңа аягы белән төртеп алды. Барысы да көтүчегә карадылар. «Гаеп миндә, картлар», диде Мифтах. «Туңа бүләсем килмәде.
2 тактасын утынга алдым. Җәйгә икеләтә итеп кайтарырмын. Бу пычактан нинди кан соң? Эй, бала, сөртмәгән дә бит. Бу гаебемне дә яшермим, картлар. Этемне суйдым. Алдашасың, картуңгыз, диде староста аяк тибеп. Әйдәгез, картлар, өен тентеп чыгабыз. Куштаннарның берсе сәке астыннан бер өем кием сәләмәсе тартып алды. Икенчесе мич артына качкан кызны өстерәп чыгарды, ләкин эзләгән әйберләре күренмәде. Кыз, бөтен гәүдәсе калтыранган хәлдә, үксеп елый-елый, идән уртасына барып утырды. Үзе һаман ялангач иңбашларын сәләмә киеме белән капларга тырышты. Итне өйдә тотмас ул. Тыштан эзләргә кирәк, тыштан, диде умартачы Гыймадый. Ишек алдын тентеп чыктылар, чырмага менделәр, ләкин аннан да берни тапмадылар. Куштаннар көтүче картның йортыннан китәргә җыенып беткәннәр иде инде. Шул вакыт аларның берсенә өй артындагы биек кенә кар иеме шикле сыман күренде. Карны таяк белән актаргалап карагач, өсте зур таш белән бастырылып куелган кисмәк килеп чыкты. Кисмәкне казып алып, өстен ачып карасалар, кисмәк тулы симез сарык ите иде. Көтүче карт белән кызының кулына берәр кисәк ит тоттырдылар һәм «Әйдә хәзрәт янына барабыз. Атла, карт иблис! Халыкны талаучыларны таптык!» дип, арттан төрткәли-төрткәли, аларны авылга алып киттеләр. Караклар күтәреп бара алмаган итне куштаннар бик эре кыяфәт белән үзләре алып киттеләр. Байтак кына ара киткәннән соң, кызны алып бару ярый торган эш булыр микән? Картлар, кире җибәрик мәллә? Минемчә, кызның гаебе юк бит монда, диде Гыймадый. Көтүче картның кызы ямсез генә, ябык кына бер үсмер бала иде. Аның белән нишләсен Фәйзулла? Шуңа күрә ул Мифтах 20 ел буе бик тугры, бик гадел хезмәт итте. Андый гынах эшләү хәзер дә башына килмәс иде. Баксаң, шушы кызы котырткандыр әле. Менә хәзер җавабын бирсен. Намуслы булса, атасының гаебен яшереп калмас иде, дип җавап кайтарды. Шәмси мулла белән Әсма остабикә Кәрим ахун хатыннан улларының вакытсыз кайтып килүенең чын сәбәбен белгәч уйга калдылар. Бу хәбәрне ничектер авылга тараттырмаска, мәзин белән Әкрәм карыйга ишеттермәскә кирәк иде. Шуңа күрә барыйны, бәлкем, Бохарага укырга җибәрү яхшырак булмасмы дип уйлаштылар. Шул вакыт куштаннар мулла йортына көтүче карт белән аның кызын китерделәр. Шәмси мулла өстенә тунын киеп, алар янына чыкты. Гаилә киңәшмәсе бүленеп калды. Авыл халкының кызык тамаша күрергә сусаган тук өлеше мулла йортының иркен ишек алдына бик тиз килеп тулды. Фәйзулла староста Шәмси мулла алдына туңган ит кисәкләре китереп салды да: «Менә хәзрәт, сарыкларыңның ите, менә урлаучылары да. Буларны нишләтергә кушасың?» диде. Көтүче белән кызы куркуларыннан һәм салкыннан дер-дер калтыранып, мулла алдында басып тора бирделәр. «Нишләп алай иттең, Мифтах агай?» дип сорады мулла. «Нишлим соң инде, мулла абзый? Авыр чакта беркем килеп ярдәм итмәде. Ачтан үлә башладым». «Ач дип урларга ярыймы? Шулай дип сөйләп тору үзе гөнаһ. Ник сөйләмәскә? Ачның хәлен тук белми. Гаип миндә, мулла абзый. Ходай хакы өчен бер үк кичер. Бүтән андый эш эшләмәм. Угырлык Ходай хөкеме эше түгел, мир хөкеме эше. Әнә картлардан сора, кичерә алсалар кичерсеннәр». Шунда җыйналган куштаннар бер тавыштан диярлек: «Кичермичә тагы, шулай гына әйтәсе калган», дип кычкырдылар. «Каракны кичерсәң, сарыгыңны гына түгел, үзеңне дә суеп ашарлар. Берсе әнә шулай дип тора да». Шәмси мулла старостага таба борылып: «Үзегезгә тапшырам, картлар. Теләсәгез нишләтегез», диде дә өенә таба китте һәм кереп барышлый. «Эй, кайсыгыз бар анда? Итне алып керегез», диде. Ишектән кергәндә мулла артына борылып: «Үзегезгә тапшырам, картлар. Теләсәгез нишләтегез, Аллага тапшырдык», дип кабатлады. Шуннан соң староста: «Әйдәгез, каравыл өенә киттек», дип боерды. Халык алар артыннан иярде. Мулла барында тыелып торган бай малайлары хәзер үзләрен бик иркен тойдылар. Капкадан чыгып җитмәс борын ук гаепләнүчеләрне йодрыклары белән тукмарга, кыйнарга керештеләр. Кансыз әдәмнәр җиңнәрен сызганып уртага керә-керә өсте-өстенә кыйный бирделәр.
Канга, тизәккә буялып беткән Мифтах карт үзен кыйнаучыларның аяк-кулларына ябышып: «Мине үтерегез, балага тимәгез, аның бер гаебе дә юк», – дип ялварды. Бу ике мескенне тәмам аңнарын җуйганчы кыйнадылар. Шуннан соң каты-каты тибеп хушларына китерделәр дә каравыл өенә алып киттеләр. Хәлсезлектән чайкала-чайкала атлаган бу ике мескенне этә-төртә каравыл өенә китерделәр. Биредә аларны тагы бер төркем халык көтеп тора иде. Каракларны яңадан кыйнарга керешеп, тәмам җансыз-тынсыз хәлгә китерделәр. Куштаннар үзара киңәшеп, көтүче карт белән кызын волостька җибәрергә булдылар. Фәйзулла тишек төпле үрәчәле чанасына койрыгындагы кылы кыелып беткән карт биясен җикте. Каракларны аяк-кулларын бәйләп, шул чанага салдылар да Соцкий белән волостька озаттылар. «Андагы баш кешегә әйт, унлап сарыкны урлап суйдылар. Каравыл өенең идәнен ватып качмакчы булдылар диген. Төрмәдә череп бетсеннәр, ләгънәтләр. Башкаларга сабак булыр», – дип калды староста Соцкийга. Кич җитеп килә, тышта тынны буарлык салкын иде. Халык тарала башлагач, каравыл өе янына Миңлебай Сафасы килде. «Соңга калдың, Сафа, саваплы эштән коры калдың. Каракларны озаттылар инде», – диде кайсыдыр. Сафа тун якасы белән битен каплап әйтә куйды: «Беләм, андый саваплы эшләр тәмугка илтә. Мин картларга икенче бер хәбәр әйтергә килгән идем». «Нәрсә, ни булган?» «Бүген иртән безнең күрше Җәләй үлгән. Ибрайның бөтен гаиләсе үлеп беткәнгә дә атнадан артты инде. Һаман күмелмичә яталар. Мин тагын берәр яхшы хәбәр китердеңме дип торам». «Ә син мәйетләр турында сөйлисең», – диделәр аның сүзен бүлеп. «Әҗәлләре җиткән, шуңа үлгәннәр, шулай түгелме? Әҗәл агач башыннан йөрми, әдәм башыннан йөри. Без һәммәбез дә үләчәкбез. Үлгәннәрнең күмелми ятуы эш түгел инде. Аларны җирләү безнең изге бурыч», – диде Сафа. «Юк эш белән йөрисең, энекәш», – диде аңа староста. «Мәетне хәзер күмеп өлгереп булмый, берсе артыннан берсе үлеп тора. Алай кулың бик кычыта икән, тазарак егетләрне ал да җыелышып күмегез. Савабы булыр. Картларга аны нәрсә әйтеп торасың? Ансыз да безнең эш күп». Башкалар да аның сүзен куәтләп: «Дөрес, Сафа, савабы булыр. Аллаһы Тәгалә изгелегеңне онытмас», – диештеләр. Җыелышып торган кешеләр янына Тол-Таҗи килде. Беренче булып Сафага сүз кушкан куштан аңлады: «Соңга калдың, Таҗи абый. Саваплы эшне күрми калдың. Каракларны озаттылар инде», – диде Таҗи. «Нәрсә?» – дип, җыелышып торучыларга усал итеп бер күз ташлады. Җавап кайтармадылар. Таҗи кулларын йодрыклап, әлеге куштанга таба атлый-атлый: «Нәрсә дисең? Саваплы эш дисеңме?» – дип кабатлап сорады да, кизәнеп торып авызына сугып җибәрде. Куштан тынын да чыгармыйча читкә атылды һәм авызыннан кан төкерә-төкерә китеп барды. Халык тарала башлады. «Күрми калдым, килеп өлгермәдем, югыйсә саваплы эшне күрсәткән булыр идем мин сезгә», – дип кычкырды Таҗи. Иртәгесе көнне иртән Сафа берничә ир кеше белән кулларына көрәк тотып зиратка китте. Каберлектәге агачларны кисеп бетергәннәр, ихатасының яшел рәшәткәләре сынып ватылып беткән иде. Юлдан карт кына бер бия юртып килә. Каракларны волостька илтеп, Соцкий кайтып килә иде. Сафа турысына җиткәч, ул атын туктатып: «Кемне күмәсез? Тагы кем үлде?» – дип сорады. «Җәләй агай белән Ибрай җәмәгате. Үлгәннәрне атна булды инде». «Шулаймыни? Алай икән, урыннары җәннәттә булсын инде. Әҗәл берәүне дә кызганып тормый күрәсең. Әнә караклар да волостька барып җиткәнче үк җан тәслим кылдылар. Үзләрен чанадан төшермәкче булып карасак, шаккаттык. Утын агачы урынына шакраеп катканнар мискеннәр». Сафа ни дип тә җавап кайтармады. Көрәген күтәреп зиратка таба атлады. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Җиденче бүлек.
Әдәм кыяфәтле маймыллар. Сафаларның хәлләре көннән-көн авырая барды. Җыйган алабуталары инде бетеп килә, каралтылары да утынга ягылып беткән диярлек, чират яңа келәткә җиткән иде. Зур өмет баглап саклап торган тананы салым өчен алып чыктылар. Кышны ничек тә асрап чыгарбыз, язга бик кирәк булыр дип калдырылган ат та аякларында көчкә басып тора иде. Аның язга барып җитәрлеге күренми иде. 100 яшьлек Зөһрә карчык Сафа белән килененә авыз эченнән рәхмәтләр укый-укый, алабута шулпасы эчә, шуның белән җан асрый иде. Сафаның көннән-көн чырае караңгылана барды. Ул күпме генә баш ватса да, бу хәлдән котылу чарасын таба алмады. Ач үлем аларга да якынлашып килә иде. Тик бер Саҗидә генә эчтән бу хәлгә бирешмәскә тырыша иде. Ул үзенең исән каласына, исән-сау яңага барып җитәчәкләренә ышана. Хәтта үзенең карт әти-әнисенә, апаларына да ярдәм итәргә өметләнә иде. Саҗидәнең йөзе сулып саргаеп калды, гәүдәсе бөкрәя төште. Тик шулай да бу яшь хатын элекке таза рухын да, үз көченә ышанычын да җуймаган иде. Бер көнне ире белән сөйләшкәндә ул: «Карале, без соңгы минутка чаклы шушылай кул кушырып утырырбыз микәнни?» – диде. «Нишлик соң?» – диде Сафа. «Соң булганчы бер-бер чарасына керешергә кирәк иде». «Кирәген кирәк тә, нишлик соң? Вафа көзеннән үк китеп яхшы итте. Аның җәмәгате дә тук, әйберләре дә исән, үзенең дә җаны тыныштыр. Ул акча да, азык-төлек тә җибәреп тора. Хатыны гел калага барып йөри. Без ялгыш иттек. Безнең дә берәребезгә китәргә кирәк иде. Китәргә хәзер дә соң түгел әле. Кем китә соң? Синме, минме? Акылың бармы, Саҗидә? Үзем исән чакта мин сине чит кеше каршына җибәрәмме? Ярый алайса. Башкалардан синең кай җирең ким? Эш тапмассыңмыни? Без әби белән ничек тә җан асрарбыз әле, диде Саҗидә. Икенче көнне Сафа капчыгына алабута оныннан пешергән берничә теше күмәч, 2 пар күлмәк ыштан салды, иске сарык тунын киеп, билен билбау белән буды да, кулына таяк тотып, карлы юл буйлап калага таба юл тотты. Саҗидә белән Зөһрә карчык Ходайдан бәхет һәм уңышлы юл теләп, аны капка төбендә үк озатып калдылар. 2 көннән соң Сафа тәмам арып-талып калага барып җитте. Юлда очраган иптәшләре үзе шикелле үк эш эзләп туган авылларыннан чыгып киткән крестьяннар белән бергә ул бер постоялый дворга килеп җитте. Капка төбендә аларны каравылчы туктатты. Постоялый дворның хуҗасы хәерчеләр белән ачларны кертергә кушмый икән. Сафа бик әйбәтләп калага абыйсын эзләп килгәнлеген аңлатты. Капчыгындагы алабута күмәчләрен күрсәтте. 3 көн кунасы өчен алдан акча түләп куйды. Шуннан соң гына аны постоялый дворга керттеләр. Кич җитеп килә иде. Биредә яшәүчеләрнең күбесе инде кайтып беткән. Нарат тактасыннан ясалган зур өстәл өстендә 2 чиләк сыешлы каралып, пычранып беткән самавыр тора. Күптән юылмаган чинаяклардан берничә кеше чәй эчә иде. Кайберәүләр каты гырылдап сәкеләрдә йоклап ята. Почмакта ниндидер иске бер збруйны ямаштырып утыралар. Өстәлнең аргы башына берничә исерек урнашкан. Алар янында карта уйныйлар. Биредә ачлыктан күзләре тонган, ак чырайлы, кипшенеп беткән кешеләр дә байтак иде. Постоялый дворда яшәүчеләрнең икенче төркеме атаклы Казан барабызлары. Тирә-як авыллардан килеп, 5 тиен акчага шәһәрнең бер башыннан бер башына кеше яисә әйбер ташып йөрүчеләр иде. Постоялый дворда тәртип урнаштыручы кеше өстенә кирләнеп беткән зәңгәр күлмәк, эре-эре ак бизәкле, зәңгәр киндер ыштан кигән яшь кенә бер кара егет иде. Бу егет Сафага буш урын күрсәтте. Сафа тунын төреп сәкегә куйды, капчыгын чигә элде. Шуннан соң сасы ис аңкытып торган зур лакан янына барды да, лакан өстендә торган шакшы юынгычта кулын битен юып, күлмәк итәгенә сөрткәч, егеттән: «Чәй эчәргә мөмкин булмасмы?» – дип сорады. «Бер тиенеңне сал да, корсагын сыйдырган хәтле эш, нәрсә сорап торасың?» – диде егет. Шуннан соң ул кашынгалап, Сафага кимсеткән бер төс белән каранып алды да, карта уйнаучылар янына китте. «Чәйнектәге пешкән чәй кемнеке?» – дип сорады Сафа яңадан. Шикмәнен ямап утырган олы гына яшьтәге бер татар. «Чәйне без пешердек, агайны. Эч, мөселман кешесенә жәл түгел. Без эчеп туйдык инде, калганын бары бер түгәсе», – диде.
Сафа егеткә бер тиен түләде дә, өстәл янына утырып, алабута күмәче ашый-ашый, суынган самавырдан чәй эчәргә кереште. Ул арада караңгы төшеп, өстәлдәге чынаякларны күреп булмый башлады. «Лампаны кабыз! Эй, мөгезле фәрештә, ут яндыр!» – дип кычкырдылар төрле яктан. Шуннан соң гына мөгезле фәрештә дигәннәре әлеге кара егет түшәм уртасында эленеп торган асылмалы лампага ут кабызды, аннары мичкә ягып җибәрде. Тынык кына булып лампа уты яна башлады. Бүлмә эче әче төтен белән тулды. Сафа баш астына тунын салып, ялангач сәкегә ятты да каты йокыга талды. Иртән торгач чәй эчеп, урамга эш эзләргә чыгып китте. Барлык постоялый дворлар, чәйханәләр, мусафирханәләр эшсезләр һәм хәерчеләр белән тулган иде. Аларны чүп түгә торган төшләрдә, күпер асларында, ташландык өйләрдә, Идел буенда Усия янында һәм Бакалтайда яр буендагы иске баржаларда да очратырга мөмкин иде. Сафа рәт-рәт булып кибет, магазиннар тезелеп киткән базар урамына юнәлде. Сатып алучы кешеләр бөтенләй юк иде. Кибет киштәләренә төрле төстәге төргәк-төргәк ситсылар өелеп куелган. Тау-тау булып башланмаган он, дүге, ярма капчыклары өелеп тора. Агач тартмаларда гәрәбә төсле сап-сары йөзем, пытлап-пытлап уылган ап-ак куй мае иде. Кибет хуҗалары күренми иде әле. Сафа урам буйлап байтак кына йөргәннән соң, ишек яңагына сөялеп, каядыр читкә карап торган бер кешене күрде. Сафага ул мәрхәмәтле кеше булып тоелды. Ул аның янына килеп туктады. Өстенә төлке тун кигән, мыегын тигез итеп кискән, сирәк сакаллы бу кеше прилавкада яткан калай тартмадан чирек тиен акча алып карамыйча гына Сафага сузды. Сафа акчаны алмады. «Мин хәер сорамыйм. Мин эш эзлим», – диде ул. «Шулаймыни? Алайса ач түгелсең икән әле», – диде төлке тун кигән кеше. Һәм «Эш эзлим дисең алайса, ә?» – дип кинәт көлеп җибәрде. «Әйе», – диде Сафа. Төлке тунлы кеше үзе шикелле үк ишек яңагына сөялеп торган күршесенә: «Шәрифҗан абзый, менә бу абзыйга эш кирәк. Синдә эш юкмы?» – дип кычкырды. «Эшме? Булмыйчасың. Яллап кара син аны. Атна узмас бер көтү баласын ияртеп килер. Көннәрдән бер көнне шыр ялангач калдырып талап та китәрләр, аннары тот син аларның койрыгын». Шулай дигәч, икесе дә шаркылдашып көлеп җибәрделәр. Сафаның моңа хәтере калды, ачуы килде, шулай да дәшмәде. Дусларының көлешүен ишетеп, кибет ишегеннән өченче бер кибетче башын чыгарды. «Кайда ул, кайда? Кем эш эзли?» – диде. «Менә шушы кеше. Синдә эш юкмы соң?» «Бар, бар. Эше бик җиңел, хакы да әйбәт». «Хәлемнән килгәннең барысын эшләрмен, рәнҗемәссең», – диде Сафа сөенеп кире килә-килә. «Ярый, агайны, тик тырышып эшләргә. Анысы өчен борчылма, бай абзый. Эше нинди соң?» «Әбиеңнең ниеннән бет эзләргә. Ризамы?» Сафа ни дип әйтергә дә белмичә аптырап калды. Ашынып бер төкерде дә китеп барды. Кибетчеләр бу хәлдән бик канәгать булып калдылар. Сафа ерак та китеп өлгермәде, икенче бер кибеттән алдына ак алъяпкыч япкан бер малай йөгереп чыкты. Кулына 5 тиен акча зурлыгындагы зырылдавык тоткан иде ул. Зырылдавыкның уртасына 2 тишек тишеп, шуннан җеп уздырылган иде. Малай җепне 2 кулының баш бармакларына кигезде дә, бетереп торып зырылдавыкны ычкындырып җибәрде. Оста төзәп җибәрелгән зырылдавык Сафаның иягенә килеп тиде. Аның сакалы эченә кереп буталды. Сафа кисәк авыртудан ияген тотып, «Алла!» дип кычкырып җибәрде. Теге малай рәхәтләнеп көлә башлады. Тавышка башка кибетләрдән йөгерешеп чыктылар. Көлешкән тавышлар арта барды. Әллә никадәр халык җыелды. Алар аптырап калган Сафаны төрлечә мыскыллап көләргә керештеләр. Шуннан соң Сафа әдәм кыяфәтле бу маймыллар яныннан тиз генә йөгереп китеп барды. Сакалын тоткан килеш постоялый дворга кайтып җитте. Теге кара егет ярдәме белән сакалындагы зырылдавыкны тартып алды. Өстәвенә бер уч сакалы да йолкынып чыкты. Аннары ул сәкесенә капланды да елап җибәрде. «Азыгым бер генә көнлек калды. Шуннан соң нишләрмен? Бер кемнән дә ярдәм көтәр урын юк. Кире өйгә кайтып китәргә мәллә? Оят, юлга акча да юк. Бер кайда да табып булмый. Нишләргә соң?» – дип уйланды ул. Бердән-бер чара Вафа абыйсын эзләп табу иде. Ләкин 2 туганның моңарчы һаман татулаша алганнары юк иде әле. Сафаның Вафа абыйсы каршына барып ялынасы килми иде. Шулай да байтак уйлаганнан соң, ярар,
Иелгән башны кылыч чапмас дигән карарга килде. Бер буш урам буйлап китеп барды. Биредә дә ачлар очрады. Алар ипи кисәге, бәрәңге кабыгы һәм кимерелгән сөяк калдыклары эзләп чүп базларында казыналар. Берәр нәрсә тапсалар, шундук кымсызланып ашарга керешәләр иде. Бу урамда да эш эзләп, ишек алдына керүче һәрбер кешене мыскыллап куып чыгаралар. Аны карак дип күрәләр иде. Сафа бүтән болай эш эзләмәскә булды. Хәзер ул һәр йортка абыйсын табу өмете белән генә керә башлады. Очраган бер малайдан, һәр дворниктан Вафаны сорады. Бер ишек алдына килеп кергәч, аңа каршы өрә-өрә эт ташланды. Ишектән ап-ак сакаллы бер карт килеп чыкты. Ул Сафаның сүзен игътибар белән тыңлап торды да: «Абыең чикмән киеп йөриме?» дип сорады. «Әйе», диде Сафа. «Аягында тула ыек киез катамы?» «Шулайдыр». «Күзе синеке төсле, сакалы сирәкме?» «Әйе». «Аһа. Беләсеңме әллә, бабай?» «Белмим шул, улым. Андый кешене очратканым юк». Картның бу сүзе Сафаның соңгы өметен кисте. Сүзчән карт сөйләнә бирде. «Карале, улым. Бездән 3 йорт аша тегендә кояш чыгышына таба Сәгыйть бай йорты бар. Шунда Шаһи исемле бер хезмәтче булыр. Аның белмәгән кешесе юк. Бәлкем ул синең абыеңны да белә торгандыр. Бар, шуннан сорап карале», диде. Сафа картка рәхмәт әйтеп урамга чыкты. Берничә йорт узгач, тротуарда боз чабып торган бер кешене күрде. «Биредә Сәгыйть бай йорты кайсы була, агай?» дип сорады Сафа аңардан. Әлеге кеше эшеннән бүленеп турайып басты да, Сәгыйть байның үзе булып кыйлангандай, эре генә җавап кайтарды. «Менә бусы, сиңа нигә кирәк булды ул?» «Шаһи агай, син түгелме?» «Яһә, мин булсам ди, ни йомыш?» Сафа аңа да абыйсын эзләвен әйтеп бирде. Шаһи аны тыңлап торды да, сул кулындагы тире бияләен салып, борынын сеңгерде, бары тик шуннан соң гына: «Синең абыең Әрлән кушаматлы Габдулла байда тора торгандыр. Мин аның исемен белмим. Шулай да син әйткәннәргә бик туры килә. Барып кайт шунда, якташ», диде. «Ул бай кайда торасың? Кайсы урамда?» «Аккым асты урамында». «Аккым асты урамын беләсеңме?» «Юк шул, агай, белмим». «Эх, син сакал бай, шуны да белмисең. Тыңлап тор алайса. Безнең капкадан чыккач, кояш баешына таба урам беткәнче барасың. Аңладыңмы? Аннары уңга борыласың. Шуннан 2 тыкрык узгач, сулга борыласың. Аңладыңмы? Аннары тагы уңга борыласың. Аңладыңмы? Шунда чатта таш мәчет булыр. Мәчет каршында кызыл кирпечтән салган мәдрәсә булыр. Аңладыңмы?» «Әйе. Сабыр әйт, сүземне бүлмә. Мәдрәсә белән янәшә яшел түбәле зур бер ак таш булат булыр. Капкасы каршында зур багана булыр. Аңладыңмы? Шул багана башында кич җиткәч шайтан уты яна. Көндез нәрсә була? Убырлы карчык була. Сүземне бүлмә дип әйтеп торалар сиңа. Әйбәтләп тыңлап тор, юкса таба алмассың. Шул Габдулла бай йорты буламы инде?» «Түгел, әйтеп бетерергә бирмисең. Ул йорт безнең хуҗаның кодасы Чуваш Гыймранныкы. Сиңа аның кирәге юк. Аңарда минем якташ Каюм тора. Аңладыңмы? Син шул урам буйлап китеп, уңга борыласың. Сул кул яктагы тыкрыкка керәсең. Аңладыңмы? Чаттан 7нче йорт Габдулла бай йорты булыр». «Бик озын икән, агай. Таба алырмынмы икән?» диде Сафа аптырап. «Кирәк булса табарсың. Таба алмасаң, кешедән сорарсың. Тел Мәккәгә дә илтеп җиткерә ди. Син шуны гына онытма. Аккым асты урамы Әрлән Габдулла йорты». Бик күп кешеләрдән сораша-сораша байтак адашып йөргәннән соң, Сафа Шаһи әйткән йортны эзләп тапты. Шыгырдап торган капканы ачып, ишек алдына керде. Шаһи ялгышмаган иде. Миңлебай Вафасы Әрлән дигән кушаматлы Габдулла байда дворник булып хезмәт итә иде. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ашлык урынына балчык.
8-нче бүлек. Кеше булу. Апушның әти-әнисе бер-бер артлы үлеп киттеләр. 2 ел михнат чигеп яшәгәннән соң, малайны көз көне калага сугымга терлек куып илтүче бер кеше ияртте. Апушның өстендәге бөтен киеме иске бер күлмәк белән ертык ыштаннан гына гыйбарәт. Аягында хәтта чабатасы да юк иде. Шул хәлендә ул әле тездән балчыкка батып, әле үткен ташларга аягын бәрә-бәрә канатып, көтү артыннан йөгерде. Ниһаять, калага килеп җиттеләр. Көтү китерүче үзенең эшләрен бетергәч, аны бер татар сәүдәгәре йортына урнаштырды. Ул чагында Апушка 10 яшь тулган иде. Йомышчы малайларны берәү дә кешегә санамый. Хәтта йорттагы эт тә алардан яхшырак яши. Бары тик таза, чыдам малайлар гына андый тормышка түзә. Беренче көнне хуҗа хатыны Апушны бөтенләй искәрмәде дә. Асраулар белән приказчиклар аны карга, ябалак дип кенә атадылар. Беренче көнен ул мыскыллауларга эченнән генә түзеп аш өендә уздырды. Кич җиткәч, ишегалды түрендәге байның вак хезмәтчеләре яши торган кечкенә йортка китте. Анда да ул җәбер мыскылларга эчтән генә түзеп яши башлады. Ашап эчкәч, байга ашарга тырышып намаз укыганнан соң, дистәләгән приказчиклар кысылышып 3-4 аршынлы сәкегә йокларга яттылар. Дворник карт та салам түшәген алып кереп, пычрак идәнгә урын җәйде. Апуш калага бер кат сәләмә күлмәк белән ялан аяк килгән килеш тар агач эскәмиядә утыра бирде. Аңардан ятырга урының бармы дип беркем сорамады. Шунда ят дип берәү дә урын күрсәтмәде. Малай куллары белән тезен кочаклап, суыктан калтырана-калтырана, көзге озын төнне шунда тынычсыз бер ярым йокы хәлендә уздырды. Иртән торгач ул күмер утын ташыды, юынтык суларны чыгарып түкте, кибеткә барып ипи, тоз, шырпы, серкә алып кайтты. Юлда берничә тапкыр сөртенеп, аягын ташка бәреп канатты. Ләкин өйгә кайткач, канаган бармакларын бер кешегә дә күрсәтмәде. Аңа базардан төрле әйбер төягән зур кәрзин күтәреп кайтырга туры килде. Шуннан соң Апуш пешекче хатыннан катып беткән бер телем ипи сорап алып, йотлыгы башарга кереште. Ләкин аңар шундук ишек алдына чыгып, бай малае белән кузна уйнарга куштылар. 6-7 яшьлек бай малае юк нәрсәләрне таптырып, Апушның уена да килмәслек әйберләр турында сораулар биреп аптыратып бетерде. Җавап канәгатьләнерлек булмаса, бай малае елый, чиный башлады, Апушны кыйнарга тотынды, аңар кузна белән бәрде. Байның хатыны тәрәзәдән улының елаганын күреп, Апушны чакырып алды да колагын борды, һәм каты гына әйтеп: «Малайга тиясе булма, елаганын бүтән күрмим, әйбәтләп уйнат, синең ише хәерче түгел ул», диде. Апуш бай малаена бер сүзсез буйсынырга уйлаган иде дә, барып чыкмады. Озакламый алар тагы талашып киттеләр. Бу юлы байбикә каты гына әйтеп, Апушның баш түбәсенә менеп төште. Андый чакта асрау хезмәтчеләрне бер сүзсез куып чыгара торганнар иде. Ләкин Апушны кумадылар. Ата-анасыз ятим баланы тоту файдалырак. Аның яклар кешесе юк. Хуҗалар аны үзләре теләгәнчә йомышка йөртә алалар иде. Кич җитте. Приказчиклар кибеттән кайттылар. Апуш аш өендә калдык-пыстык азык белән тамак ялгап хезмәтчеләр йортына кайтты. Кайтып керүенә дворник карт: «Ник идәнне себермәдең? Ник лампага кәрәчин салмадың?» дип малайга ябырылды. «Ник шакшы суны чыгарып түкмәдең? Ник урыннарны җыймадың?» дип приказчиклар ташланды. Малайга хәзер үк пычрак кәвешләрне юып куярга, тәһарәт алучыларга су китерергә куштылар. Ашап-эчеп, намаз укыганнан соң, Апушка савыт-сабаларны юарга кушып, приказчиклар йокларга ятты. Апуш бу төнне дә тезләрен кочаклап, салкыннан калтырана-калтырана тар эскәмиядә уздырды. Иртән иртүк дворник йоклап утырган малайны төрткәләп уятты да байлар йортына куды. Апуш ялт кына торып аш өенә йөгерде. Бай хатыныннан күреп, аны төрле яктан каккалы-суккалы типкәли башладылар. Һәр кайсы йомыш кушып, берәрне сугып та җибәрә иде. Пешекче хатын булып, ул да Апушка калган ашны биргәнче, каты итеп малайның башына кундырып ала иде. Дворник карттан ни өчендер аны тотып яңаклады, бер приказчик төртеп җибәрде, икенчесе пычрак кәвеше белән авызына сукты. Берничә көннән соң Апуш мондагы приказчикларның барысының да кайчандыр йомышчы малай булганлыкларын белде. Хәтта байның үзенең дә иң элек йомышчы малай булганлыгын,
Шуннан соң гына башта приказчик, аннары байның ышанычлы кешесе, тик соңыннан гына хуҗасының фатихасын алып, чын бай булып китүен ишеткәч шаккатты. Озакламый Апуш кеше булуның бай булу икәнлеген аңлады. Ул үзе дә байып, эре генә йөри торган бер хуҗа булу өчен бөтен җәбер михнәткә каршы бер сүз дә әйтмичә, чырайын сытмыйча түзәргә булды. Йорттагы бөтен тәртипне белеп алганнан соң, Апуш әкренләп үзе турында кайгырта башлады. Калдык-постык аш биргәнне көтмичә, карыны ачканны баса белергә өйрәнде. Бөтен кеше ашарга утырганда, аны берәр җиргә йомышка җибәрсәләр, ул сорамый-нитми, кулына туры килгән азыкны эләктерә дә йомышка чыгып чаба иде. Ләкин аның бу гадәте бушка узмый. Малайның баш чүмеченә шапылдатып салып җибәрәләр, әммә Апуш андый сугуларга гына инде гадәтләнгән. Моңа ул шулай тиешле бер нәрсә итеп карый иде. Ул кучердан иске бер ат япмасы сорап алып, шуннан капчык текте дә, салам тутырып үзенә түшәк ясады. Шулай итеп, аның мендәр сымак бер нәрсәсе булды. Кайдандыр иске киез табып, аны юрган итте. Шулай да аның өс-башы рәтле түгел иде әле. Бер көнне Байбикә аны каты гына тукмарга кереште. Хатын кулы талып кыйнаудан туктагач, Апуш торып басты да тиз-тиз тезеп китте. «Абыстай, мин бик туңам. Минем тамагым авырта. Аякларым да бәрелеп күгәреп беткән. Бай абзыйга әйт әле, миңа берәр кием бирмәс микән?» – диде. Бай хатыны Апушның чыннан да ярым ялангач икәнлеген бары шунда гына күрде. Малайның бу кадәр кыюлыгына исе китеп, үтенечен шул көнне үк иренә әйтте. Бай абзыйсы Апушка Кытай бәзеннән сырган бишмәт тектерде. Һәм бер көнне үзе белән базарга алып барып, кагаз шикелле генә юка күннән теккән бер пар читек белән шундый ук бер пар кәвеш сатып алып бирде. Малайның шатлыгының чиге булмады. Яңа киемгә тиенгәч, ул аны юкка барга киеп кадерсезләмәде. Леккечә үк салкыннан калтыранса калтыранды, әммә бик кирәге чыкмаганда яңа киемен кимәде. Ниндидер юл белән кулга төшергән 5 тиенгә бер кием тишек башмак сатып алды, аны ялан аякка киеп, бер кат күлмәктән генә ишек алдында йөгереп йөри башлады. Аның әйберне шулай саклап, кадерләп тота белүе хуҗаларга да ошады. Бу сыйфатын приказчиклар белән асраулар да яратты. Аны һаман кыйнасалар да, бер кадәр яратулары, үз итүләре сизелә башлады. «Түз, чыда, энем, Алла боерган булса кеше булырсың, аннары үзең дә рәхмәт укырсың әле», – диделәр аңа. Апуш сәүдәгәр йортындагы гадәтләрне тәмам өйрәнеп бетерде. Ул да үзенең хуҗалыгын булдырды. Кибеттән мичкә ягарга дип кайтарта торган ящиклар арасыннан таза гына кечерәк бер ящик сорап алды. Шуңа каеш тупсалар белән капкач әмәлләде, йозак тапты. Шушы сандыгына күзенә очраган бер иске мыскыны җыя башлады. Сандык ачкычын ул хезмәтчеләр йортында калдырырга курка. Аш өендә дә калдырмый, чалбар каешына ныгытып бәйләп, үзе белән йөртә иде. Бер вакыт өлкән приказчикның көмеш сәгатенең ачкычы югалды. Ачкычны эзләп, хезмәтчеләр йортының бөтен җирен актарып чыктылар, ләкин бер кайдан да таба алмадылар. Приказчик исә аны шушы хезмәтчеләр йортында югалтканлыгын бик яхшы хәтерли иде. Һәммәсенең шиге Апушка төште. Сандыгын ачтырып тентергә керештеләр. Ниләр генә юк иде ул сандыкта. Ваксы савытлары, кәтүк, яраксыз төймәләр, иске балдак, ватык йозак, янчылып беткән кыңгырау, кургаш, тимер кисәкләре, чынаяк ватыклары, һәр төрле тартма, ислемай шешәләре, конфет кагазлары, шикәр кисәкләре. Булар һәммәсе чүпрәккә яисә кагазга төрелеп, тәртибе белән салып куелган иде. Дворник карт Апушның сандыгындагы бу чүпчарга озак кына карап торды да: «Нигә җыйдың бу чүпне? Әрлән икәнсең», – дип куйды. «Әрлән, Апуш әрлән», – дип элеп алды бүтәннәр. Югалган ачкычта сандыктан килеп чыкты. Бу эше өчен Апушка һәр кайсыннан берәр йодрык эләкте. Аннан да бигрәге, шул көннән соң Апушка әрлән дигән кушамат тагылып калды. Аны һаман кыйный типкәли тордылар, вакыт та уза торды. Әрлән үсеп буйга җитте, инде теләсә кем кул ягарга батырчылык итмәслек буйчан гына егет булды. Җилкәләре киңәеп китте, беләгендәге таза мускуллары уйнап тора башлады. Ирен өсләренә, ягенә йомшак кына сакал-мыек тибеп чыкты, йодрыклары салмакланды. Тик шулай да ул йомышчы малай булып кала бирде. Ниһаять, көннәрдән бер көнне
Апуш хуҗасына дөньяда үзенең барлыгын сиздерергә һәм үзен кибеткә эшкә күчерүен үтенергә булды. Тик аңарчы аның тормышында зур роль уйнаган бер хәл булды. Бер көнне Байбикә Апушны үзе янына чакыртты. Көз көне иде. Бай каядыр эш белән киткән. Байбикә авырыйм дип башына яулык бәйләп караватта ята иде. Әрлән килеп керү белән ул аңа тәрәзә төбендәге гөлләргә су сибәргә кушты. Аннары карават башына күрсәтеп: «Тузанын сөртеп ал әле, һәммәсен дә мин күрергә тиеш. Кушмыйча берсе дә эшләми», – диде. Апуш чүпрәк алып килеп тузанны сөртте. Шул вакыт Байбикә кинәт аны арттан биленнән эләктереп алды да үзе янына караватка аударды. Әрләннең күңеленнән тагын бер сынау түгел микән бу дигән уй чагылып китте. Ләкин эшнең сынауда түгеллеген аңлагач, хатын ихтыярына бирелде. Кеше булуга таба беренче адымын Әрлән әнә шулай ясады. Яше 30-дан узган бай хатыны белән 17 яшьлек йомышчы егет арасындагы яшерен мөнәсәбәт бай үзе кайтканнан соң да өзелмәде. Апушның хәле үзгәрмәде. Шулай да вакыт-вакыт Байбикәсе аңа яшертен генә акча бирә, асраулардан яшереп аны ашата, сыйлый иде. Калганнары инде Әрләннең катнашыннан башка гына эшләнде. Бай әллә ярамаган эшне сизеп, әллә инде Апушның күп еллар буена әйбәт эшләвен искә алып, язга чыккач бер көнне аңа кибеткә эшкә күчәргә кушты. Апушка яңа читек белән кәвеш, бәйләгән җәйге бүрек сатып алды, ак алъяпкыч бирде. Шулай итеп, Әрлән приказчик булып китте. Байның хатыны иренә: «Өйдә дә эш күп, асрау гына җитешә алмый, бөтенләй кулсыз калабыз. Бераз сабыр итмисеңме?» – дип әйтеп караган иде дә, бай: «Күп түзде инде ул малай, җитәр. Андый зур егеткә хатын-кыз тирәсендә йөрү килешми», – дип кырт кисте. Хатын буйсынырга мәҗбүр булды. Апушның исә шатлыктан түбәсе күккә тиде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Тугызынчы бүлек. Әрлән әрсезләнә бара. Баштарак Апуш кибет идәннәрен себерде, кымган белән су сибеп тузан җыештырды, тәрәзәләрне сөртте. Аңардан авыр-авыр ящиклар, төргәкләр ташыттылар, товар төрдерттеләр, чүп җитырттылар. Әледән-әле почта, телеграфка, вокзал, пристаньга йомыш белән җибәрделәр. Кайнаган су алырга йөгерттеләр. Егет тиз йөрмәсә яки белеп эшләмәсә, аңа ни туры килә, шуның белән тондыралар иде. Апушның бер минутта тын алырлык вакыты булмады. Әледән-әле: «Әрлән тегене китер, Әрлән тегендә барып кайт», дип кушып кына торалар иде. Шул рәвешчә Әрлән үзенә кушканның һәммәсен эшли, җәберләүгә, кимсетүләргә түзә, шул ук вакытта бөтен нәрсәне аңларга, төшенеп калырга тырыша иде. Яз белән көз сәүдә эшенең иң кызган чагы. Бу айларда приказчикларга, бигрәк тә йомышчы малайларга шактый кыенга туры килә. Печән базары халкы таңнан торып кибетләренә килә һәм ишек тәрәзәләрне ныгытып ябып, ут яндырып, закон буенча кибет ачарга вакыт җиткәнне көтеп эшкә керешә. Көндез кызып сәүдә итәләр, кич җиткәч кибетләрен ябып, яңадан төн уртасына хәтле эшлиләр, кибет эшен җыештыралар, ящик, төргәкләрне ачалар, товарны киштәләргә тезеп куялар. Мондый кызу эш вакытында чәйне дә көненә бер генә тапкыр эчәләр. Бер кадак арыш икмәге белән генә ризыкланып торалар. Йомышчы малайларга исә кайвакыт анысы да эләкми. Сәүдә бизгәге шулай берничә атна тоташтан дәвам итә. Бер көндә ял бирелми. Приказчикларның чыдамлыгы, өлгерлеге әнә шунда сынала. Бу сынауда кеше булырга хыялланган һәм авыр эшкә күнеккәннәре генә җиңеп чыга. Әнә шундый вакытта инде Әрлән искиткеч уңганлык күрсәтте. Чыдамлык һәм өлгергәнлек сынавын бик шәп узды. Шуннан соң аны сату эшенә алдылар. Апуш вак-төяк товар алучылар белән эш итте, сатылган товарның исәбен алып барды, язарга өйрәнде. Баштарак аның эшен өлкән приказчиклар тикшереп торды.
Берәр җирдә Апушның гаебе чыкса да, гел бай файдасына була иде. Мондый эшкә Әрлән бик оста булып чыкты. Хәзер инде аңа ышана башладылар. Шулай итеп, ул чын приказчик булып китте. Шулай да Апушның яңа иптәшләре аннан һаман читләшә, аны үз компанияларына кертмиләр иде. Бер көнне кич, кибетне бикләп, тәрәзә капкачларын ныгытып япкач, приказчиклар гадәттәгечә кибет эшен җыештырырга керештеләр. Бай белән башка хезмәткәрләр арткы бинада иделәр. Әрлән бер үзе киштәләргә товар тезәргә кереште. Шул вакыт ул акча тартмасында бер бәйләм ачкыч иленеп торганын күрде. Тартма бикләнмәгән иде. Апуш аяк очына гына басып килде дә тартманы ачты. Көн буе сәүдә итеп җыелган тартма тулы кәгазь акча. Аны әле беркем дә санамаган, тикшермәгән иде. Әрләннең акча күргәч, күзләре ут янды, чигә тамырлары тибә башлады. Акча алырга дип, кулын тартмага сузды һәм корт чаккандай кире тартып алды. Тагы сузды һәм ахырында кул селтәп тартманы әкрен генә япты да китеп барды. Арткы бинадан ниндидер йомыш белән бер приказчик чыкты. Бикләнмәгән тартмага шундук күзе төште. Ишеккә ялт кына карап алып, ул Апуш янына килде дә шыпыртлап кына: «Дөресен генә әйт әле, Әрлән күпме чәлдең?» – дип сорады. «Валлаһи алмадым. Җир упсын әгәр, орынмадым», – дип ант итте Апуш. Приказчик аның ант итүенә ышанып, башын чайкый-чайкый: «Син Әрлән түгел, карга икәнсең. Җай чыкканда файдалана белмәсәң, бер кайчанда кеше була алмассың», – диде. Шыпырт кына тартманы ачып, аннан 2.25 сумлык кәгазь акча алды да, берсен учына йомарлады, икенчесен Апушка сузып: «Мә, тиз генә яшер. Яныңда йөртмә. Алай-булай тапсалар харап булырсың», – диде. Апуш акчаны алды. Күз аллары томанланып китте. Колак төбендә әлеге приказчикның «Җае чыкканда файдалана белмәсәң, бер кайчанда кеше була алмассың» дигән сүзе яңгырап торды. Акчаны кеше сирәк үрелә торган өске киштәнең караңгы бер почмагына яшерде дә яңадан эшенә кереште. Ачык калган акча тартмасы исенә төште күрәсең. Кибеткә ашыгып, бай үзе килеп керде. Апуш һаман киштәләргә товар тезеп маташа иде. Ул хуҗага ялт кына күз төшереп алды да, тагы да тырышыбрак эшләргә кереште. Бай акча тартмасы янына йөгереп килде. Апушны чакырып алды да ачык тартмага күрсәтеп: «Ник моны күрмәдең? Ник миңа әйтмәдең?» – дип кычкырды. «Игътибар итмәгәнмен, бай абзый, күргән булсам», – диде Апуш. Хуҗа: «Алдашып торма, дуңгыз, беләм мин сезне», – диде дә Апушның яңагына чалтыратып җибәрде. Бай аңа анадан тума чишенергә кушты. Әйбәтләп бөтен кесәләрен, киемендәге җыясларын тикшереп тентеп чыкты. Тик бер нәрсә дә тапмады. Шулай итеп, Әрлән икеләтә яңасына узды. Байның аңа ышанычы тагы да артты. Теге приказчик исә шуннан бирле Апушның дусты булып китте. Ул бөтен табышын аның белән бүлешә башлады. Әйтик, мәсәлән, ул таныш бер кешесенә 100 сумлык товар сатып җибәрә икән, кассага шуның 10 сумын гына сала. Калган акчаны дусты белән уртаклаша иде. Әрлән әкренләп мондый эшкә үзе дә остарып китте. Үзенә аерым эш итә башлады, әммә дустын да онытмады. Бер вакыт бөтен магазинда Апуш белән бер приказчик кына калды. Әлеге приказчик каяндыр нечкә генә тимер чыбык табып алып килде. Чыбыкның бер очына сумала слады да бикле акча тартмасының тар ярыгына ипләп кенә тыкты. Шушы кармак белән ул тартма эченнән 10 сумлык кәгазь акча каптырып чыгарды. Апуш бу эшкә шаккатып: «Яле, тагы бер төшер әле. Минем бәхетне дә сынап кара әле», – диде. Приказчик бик риза булып, тимер чыбыкны тагы тартмага төшерде. Бу юлы кармакка 100 сумлык кызыл акча эләгеп чыкты. «Синең бәхет җиңде, калҗаның шәбен каптырдың», – диде приказчик елмаеп. Апуш 100 сумны алып кесәсенә салды да: «Шаулама, тавышыңны чыгарасы булма, гөнаһысы уртак булыр», – диде. Шулай итеп, Әрләнгә тагы бер яңа дус табылды. Озакламый аның урланган товарны читкә шудырырга өйрәткән 3нче дусты да булды. Тора-бара приказчикларның барысы да ниндидер юллар белән Әрләннең бик сер тота торган кеше икәнен белеп алдылар. Һәм аны бөтенләй үз араларына керттеләр. Яз үтеп җәй җитте, җәй артыннан яңгырлы көз килеп җитте. Озакламый суыклар да башланды. Шулай итеп, җир йөзен үзгәртеп, елның 4 фасылы алмашына торды. Пишәм базарындагы тормыш та бер нинди үзгәрешсез бара торды. Сәүдәгәрләр
Аларның вәкаләтле кешеләре, приказчиклары, йомышчы малайлар һәр кайсы үз эше белән мәшгуль иде. Апуш акча җыярга хирысланып китте. Үзе ясаган теге иске сандыгын ул әллә кайчан чүплеккә чыгарып ташлаган иде инде. Базар янында яшәгән бер ялгыз карчык белән танышып, аның квартирына таза бикле өр-яңа сандык куйды һәм кулына кергән бөтен акчасын шул сандыкка салып бара башлады. Әрлән приказчикларның төнге сәфәрләрендә дә яхшы иптәш булып китте. Ул үзенең эләкмәячәген сизгәндә, теләсә нинди эшкә катнашырга әзер. Әммә үз кесәсеннән бер тиен дә чыгармый иде. Хәзер инде Апуш үзен башкалар белән тиң кеше санап, башкалар төсле үк була башлады. Йомышчы малайларга бүтән приказчиклар шикелле үк карый торган булды. Ул алардан үзенең пычрак кәвешләрен юдырта, тәһарәт алганда су салдыртып тора, кирәк булса сугып та җибәрә иде. Әрлән элек күргән җәберләре өчен пешекче карчыктан ләззәтләнеп үч ала. Асрау кызга да көн күрсәтми иде. Ул бары тик үзе өчен генә яши, әммә иң элек бай өчен яшәгән булып күренергә тырыша иде. Иртән ул бөтен кешедән алда кибеткә килә, иң соңыннан гына кайтып китә. Кибеткә әйбер алырга керүче кешене беренче булып ул каршы ала. Идәнгә чәчелгән булавка, төймәләрне әйбәтләп җыеп ала, чүплеккә ташланган кәгазьләр арасыннан әйбер төрергә ярардайларын кире сайлап ала да, аларны сыпыргалап, язгалап, бер җиргә әйбәтләп өеп куя. Буларның һәммәсен дә байга күрсәтеп эшли иде. Аның бу тырышлыгы бушка китмәде. Хуҗа аны башка приказчиклар арасыннан аерып, аңа вәкаләтле кешеләре генә яки өлкән приказчиклар гына башкара торган җаваплы эшләр тапшыра башлады. Бай башта Апушка аена 6 сум эш хакы куйды. Ул Әрләннең сандыгында 1000 сумлап акчасы барлыгын уена да китерми. Ул акчаны хәтта Апушның иң якын дуслары да белми иде. Аның эш хакы ел сайын арта барып, аена 15 сумга җитте. Әкренләп бер дә кимемичә, сандыгындагы акчасы да арта барды. Башка приказчиклар шикелле Апуш та колакларын боздырып, солдат хезмәтеннән котылып калды. Хәзер инде аның өйләнәсе генә калды. Тик приказчиклар өйләнү турында үзләре сүз кузгатмыйлар. Бай үзе өйләндергәнне көтәләр иде. Хуҗаның фатихасын алуда бу беренче зур адым санала иде. Апушның өйләнүен ике хәл тизләштерде. Бер вакыт таң алдыннан бай бернинди хәбәрсез Мәкәрҗә ярминкәсеннән кайтып төште. Тарантасыннан төшкәч, ул үз өенә кермәде, хезмәтчеләр өенә китте. Берничә приказчик өйдә юк, каядыр киткән булып чыкты. Апуш үз урынында ята иде. Хуҗа капканы бикләтеп, ачкычын кесәсенә салды, каравылчыны чакырып алып, бер тәңкә көмеш тоттырды да, койма аркылы берсен дә кертмә, дип ныгытып кисәтеп куйды. Кибеткә барырга вакыт җиткәч, ул яңадан ишек алдына чыкты. Бикле капка төбендә утырып, төн кунган приказчикларны берәм-берәм үзе кертте. Һәр кайсының яңагына сугып уздыргач, эштә иң сәләтсезләрен аерып алып, хәзер үк йортыннан чыгып китәргә кушты. Тырышрыкларын алар урынына икенче кеше тапканчы калдырып торды. Шушы хәлдән соң инде Апушның дәрәҗәсе тагы да ныгый төште. Дөрес, бай, син нәрсә карадың? Аларның чыгып киткәнен ник күрмәдең дип, аны да орышып ташлады. Ләкин бу Апуш үзе турында яхшы уйлап бик узынып китмәсен дип уйланган бер хәйлә генә иде. Икенче бер көтелмәгән хәл дә аның язмышы файдасына булды. Байның хатыны өйдә юк чакта, хуҗа тирәсендә эшләп йөрүче яшь кенә асрау кыз көтмәгәндә йөккә калды. Бай бу эшне сыналган юл белән җайларга кереште. Әрләнне ялгызын гына чакырып алды да, «Сиңа өйләнергә вакыт түгел микән, энем? Яшең минемчә бик җиткән бит инде», диде. «Бәлки вакыттыр. Сез кушсагыз, мин риза. Минем өчен сезнең хәер фатихагыздан да кадерле нәрсә юк», диде Апуш. «Менә яхшы сүзең өчен рәхмәт. Алла боерса, фатихасын да алырсың, кеше дә булырсың. Алайса мин сине өйләндерәм. Сез риза булсагыз». «Риза, бик риза. Абыстайың да колагымны тондырып бетерде. Апушны Бануга өйләндер, икесе дә пар килгәннәр. Дөресен генә әйткәндә, минем аны сиңа бирәсем килми дә. Ярый инде, тәкъдир шулай кушкандыр. Ходай сезгә бәхет бирсен дә тигезлеген бирсен». «Амин», диде Әрлән. «Туйга әзерләнә башла. Җомга көнне никах укытырбыз. Бүләк мазарына тегесенә монысына акча кирәк булса ал. Калганын үзем кайгыртырмын».
Апушның үзенең дә Бануга күзе төшеп йөри иде. Әмма байның болай ашыктыруы аны уйланырга мәҗбүр итте. Шулай да хәленең бөтен ягын исәпләп караганнан соң, ул «Ярар, бай теләгәнчә булсын» дигән карарга килде. Әйтелгән көнне туй ясадылар. Апуш өлешчә байның фатихасын алды. Ә бай күңелсез хәлдән котылды. Тик Бану гына берни отмады. Туй булып, бер атна узганнан соң тормыш үз эзенә төште. Апуш шул ук приказчик, Бану шул ук асрау булып калды. Аларның ир белән хатын булуы хуҗалар рөхсәте белән төнлә берничә сәгать бергә йоклауларында гына иде. Апуш байның ышанычлы кешесе булып ярминкәләргә йөри башлады. Ярминкәдә эш җаваплырак булса да, тормыш иркенрәк иде. Хәзер инде әрлән приказчиклар белән дус булудан туктап, үзе шикелле үк ышанычлы кешеләр белән эш йөртә торган булды. Хәзер ул тагы да күбрәк урлый башлады. Эшкә үзе баш булып йөрсә дә, ул артыгын кыланмый. Киләчәге байның фатихасына бәйле икәнен исендә яхшы тота иде. Хуҗа Апушның тырышлыгын күреп, эш хакын аена 25 сумга хәтле күтәрде. Һәм аерым фатирга чыгарга рөхсәт итте. Әрлән үзенең изге максатына ирешүдә тагы бер баскычка күтәрелде. Озакламый бай Әрләнне үзенең ышанычлылары арасында иң беренче итеп куеп, күпчелек эшен аның кулына тапшырды. Аны үзе белән 2 тапкыр Мәскәүгә алып барып, фабрикантлар һәм зур фирма хуҗалары белән таныштырды, алар белән ничек эш йөртергә кирәклеген өйрәтте. Соңга таба инде Әрлән Мәскәү белән Варшауга үзе генә йөри башлады. Приказчиклар, сатып алучылар һәм конкурентлар белән нинди мөгамәләдә булырга кирәклеген дә бөтен нечкәлеге белән өйрәнде. Ул приказчикларның хыянәтләрен, урлашуларын аяусыз фаш итеп, аларны байның үзеннән дә битәррәк җәберли башлады. Әмма үзе бик оста һәм сак эш итеп һаман урлый бирде. Бер вакыт бай белән чәйханәдә утырганда, Әрлән ипләп кенә булай дип сүз башлады. «Җамали абзый», – диде ул, – «мин сиңа 20 ел бик тырышып, гадел хезмәт иттем. Миңа хәер фатихаңны бирергә вакыт түгелме инде? Яшем 30дан узды бит инде. Үз бәхетемне сынап карыйсым килә», – диде. Бай Апушны көчләп тоталмаячагын бик яхшы белә иде. Ничә ел хезмәт итеп, аның инде хәер фатиха алырлыгы бар иде. Шуңа күрә бай: «Яхшы энем, хезмәтең өчен зур рәхмәт. Сиңа фатихамны бирәм. Бәхетле бул, күп чыдадың, күп түздең. Рәхмәт», – диде. Бай белән аның ышанычлысы соңгы хәер фатихага бәйләнешле барлык мәсьәләләрне ачыкладылар. Ничек итеп Әрләнне тизрәк һәм әйбәтрәк юл белән кеше итү мәсьәләсен уйладылар. Шул атнада ук бай Апушка кибет сатып алып бирде. Шуннан соң күп тә үтми икәүләп Мәскәүгә киттеләр. Анда баргач, Җамали Әрләннең викселләренә кул куйды, товар сатып алырга булышты. Кайткач, банкта аңа кредит ачтырды. Кибетнең өр-яңа киштәләренә өеп товар тутырганнан соң, иртәгә кибетне ачасы дигән көнне Җамали бай Әрләнне чакыртып алып: «Мин сиңа бөтен хәер фатихамны бирдем. Уңыш телим. Үзең күрәсең, синең өчен бер нәрсәмне дә кызганмадым. Эшли алганымның һәммәсен эшләдем. Шулай булгач, син мине дә онытма. Ни турыда әйткәнемне аңлыйсыңдыр», – диде. «Сатып алучылар турында әйтәсеңме, абзый? Кара аны, миннән товар алучыларга кармак салма, югыйсә каргармын», – диде бай. Апуш элекке хуҗасыннан товар алучыларны үзенә тартмаска сүз биреп, шул сүзендә торды. Тик Җамали абзасы белмәслегенә тәмам ышанган чакта гына вәгъдәсен боза иде ул. Шулай итеп, Апуш Габдулла байга әйләнде, ләкин Әрлән дигән кушаматы һаман да тагылып калды. Сәүдәгәр булганнан соң Габдулла бик шәп йорт салдырды. Хезмәтчеләр яллады, атлар, сыерлар сатып алды. Үзе кыйммәтле фаэтонга гына утырып йөри башлады. Бануга шәригать буенча тиешле нәрсәләрнең барысын биреп, аны улы белән икесен йортыннан куып чыгарды да үз мәхәлләләрендәге мулланың Сәрвәр исемле чибәр генә кызына өйләнде. Әрләннең бу кадәр тиз байып китүенә бөтен кешенең исе китте. Җамали бай исә: «Минем хәер фатихам белән байды ул», – дип мактанды. Әрләннең Җамалидан киткән чагында 12 мең сум байлыгы барлыгын берәү дә белми иде.
Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Унынчы бүлек. Кеше булды. Әрлән үзе турында зур уйлаучы, тискәре һәм саран бер хуҗа булып китте. Җәен кышын ул кызыл төймәле, озын чабулы кара казакидан, кыска балаклы сырган чалбардан һәм тиен эшле каракүл бүректән йөри. Аягында савырлы көҗүл читек. Җәен казаки өстеннән кара җилән, кышын төлке тун кия. Җеп шикелле нечкә генә итеп үстереп җибәргән мыегы, җинак кына сакалы, сары тешләре, сөрмәле күзләре, барысы да күпчелек печән базары әһелләренеке төсле иде. Башка татар байлары кебек, Габдулла да ишегалды түренә хезмәтчеләре өчен кечкенә генә, тәбәнәк кенә бер өй салдырды. Приказчиклар эштән соңгы вакытларын шунда уздыра. Аларга исләнгән ит, яисә ишәк бавыр салып пешергән тары өйрәсе ашаталар. Әгәр дә Әрлән приказчиклардан берәрсенең аштан яки эш күплектән зарлануын сизсә, ул аны шундук шыр яланга чишендереп, бер тиен дә түләмичә куып чыгара. Ул куган кешене инде икенче берәү үзенә эшкә алмый. Габдулла үзе дә башка сәүдәгәрләр куып чыгарган приказчикларны эшкә алмый иде. Габдулла баеш кына җибәргән товарларыгыз ким чыкты дигән булып, Мәскәү фабрикатларына тиешле бурычларын киметә. Товарны сатуга бер төрле бәя белән куеп, счетта еш кына икенче төрле бәя күрсәтә. Товар алучыларга товарның начарын биреп җибәрергә тырыша һәм һәр вакыт берәр нәрсәне төрергә оныткан була. Әгәр җитешмәгән әйберне килеп сорый башласалар, ул бернинди ялгышлык булмады дип акланырга тотына. Әрлән буларның берсен дә җинаять дип санамый, бәлки сату итә белү осталыгы дип кенә карый иде. Башка сәүдәгәрләрнеке кебек, Габдулланың да исәп-хисап эшләре чуалып беткән иде. Күбесенчә сәүдә кенәгәләрен ул үзе язып бара. Һәм кайвакыт кредитка бирелгән товарны, яисә товар алучының бурычын түләгәнлеген теркәп куйырга оныта. Кайвакыт кенәгәгә эшләнмәгән сәүдә операцияләре дә языла. Ә чынлыкта булганнары теркәлми кала. Еш кына виксель буенча акча түләү сроклары да язып куелмый. Шул сәбәпле нотариустан көтелмәгәндә повестка алгач, Габдулла бай кырт чыккандай сикереп куя һәм акча эзләп чабарга керешә. Язу эшендәге буталчыклыклар аркасында кайвакыт ул виксель буенча акчасын алырга да оныта. Һәм шулай итеп виксель гамәлдән чыга. Эшне шулай алып барудан бик зур зыян килә. Бу зыянны Әрлән хезмәтчеләрен ачлы-туклы тоту исәбенә капларга тырыша иде. Товарларга сату бәясе куйганда, Габдулла беркем белән дә киңәшләшми. Сәүдә кенәгәләрен ул гадәттә өенә алып кайтып тикшерә. Монда ул караган битләрне карандаш белән сызып куя, аннары кенәгәләрне яңадан кибеткә алып барырга оныта да, шулай итеп алар балалар кулына эләгә. Балалар исә кулларына карандаш алып, кенәгә битләрен теләсә ничек сызгалап бетерәләр. Шуннан соң инде счетларның бөтенләй берни аңларлыгы калмый. Бигрәк тә аның вак бурычлар яза торган кенәгәсе буталчык иде. Бу кенәгә мондый сүзләр белән язылып тулган иде. Җирән урыстан 10 сум аласы калды, аксактан 4 сум аласы, шадра түти 5 сум тиешле, тешсез карчыктан 1 сумда 25 тиен аласы. Әмма шулай да Габдулланың сәүдәсе көннән-көн үсә бара иде. Бер вакыт ул Мәскәүгә баргач, фабрикантларга елларның авырлыгыннан, сәүдә эшләренең начар баруыннан зарланып, бурычларымны вакытында түли алмыйм дип туп-туры әйтеп салды. Фабрикантлар бу ялганга ышанган кебек булдылар. Алар инде Казан сәүдәгәрләренең алдашуларына күнеккәннәр. Үзләрен ярлы итеп күрсәтәселәре килсә, бернинди чарадан да тартынмауларын белеп бетергәннәр иде. Шуңа күрә Габдуллага бурычының бер өлешен генә киметеп, түләү сораган алгарак күчерделәр. Габдулла бай моңа бик сөенеп, бик канәгать булып кайтып китте. Аның бу эшен беркем дә белмәде, тик иң якын дусларына гына ул. Эшне бераз рәтләдем, Мәскәү купецларыннан зәкат алдым дип мактанды. Әрлән ярминкәләрдә дә сату итә иде. Ул анда үзе барып, шул ук юл белән сату итә,
Товар алучылар һәм приказчиклар белән шундый ук мөгамәләдә була. Шул ук рәвешчә типтертә, бозыклык кыла иде. Өеннән чыгып киткәндә, Габдулла бер хезмәтчесенә икенчесе өстеннән шымчылык итәргә кушып калдыра. Хатынына приказчикларга күз колак булырга, ә приказчикларга хатыны белән балаларын караштырып торырга куша. Аннары барысы өстеннән дә баш шымчы куя иде. Тора-бара Габдулла үз йортында моңарчы Казан байларының берсенең дә башына килмәгән бер гадәт кертте. Берәр җиргә китәсе булса, ул җигә торган атларының дагаларын алдырып, фаэтон көпчәкләрен йозаклап бикләп китә иде. Габдулла бай үзе югында хатынын кунакка йөртмәс өчен шулай итә икән дип дөресен сөйлиләр иде. Башка сәүдәгәрләр шикелле, әрлән дә мәгариф эшләре белән кызыксына, бер мәктәпне мактый, икенчесен яманлый иде. Хәер, ул зур расход чыгарасы булмаганда, яисә яхшы исемен таратасы килгәндә генә мәктәпләр белән кызыксына иде. Ел саен Рамазан аенда Габдулла бай капкасы төбенә бөтен шәһәрдән болыт шикелле булып хәерчеләр җыела. Ул аларга берәр тиенләп зәкәт өләшә, муллаларга зәкәткә бер кадак фамильный чәй белән күлмәклек ситсы бирә. Мәхәллә мәдрәсәсенә берничә кисәк такта чәй белән бер капчык бурсыган дөге җибәрә. Уразада шәкертләрне авыз ачарга чакырып, һәр кайсына 20 тиен акча өләшә. Шуның белән ул бер еллык гөнаһларыннан арынып, җәннәтнең түреннән үзенә урын әзерли иде. Габдулла бай үзен кардан ак, судан пак, фәрештә кебек саф, ишан кебек диндар бер кеше итеп күрсәтергә тырыша иде. Аның каравы Мәскәүгә, Варшауга, я булмаса ярминкәләргә баргач, ул Казанда чакта ураза тотуын бише белән чыгара. Хәтта Чуаш авылларындагы солдаткалар янына йөрүдән дә тартынмый иде. Үз өендә ул чибәр асрау кызларны тик тотмый. Авырлы булсалар, аларны бер дә уңайсызланмыйча урамга куып чыгара иде. Ачлык елны Миңлебай вафасы калага эшкә килгәндә, Габдулла бай 50-дән узган иде инде. Хатыны Сәрвәрбикә көр күңелле, тук тормыштан башкага омтылмаган, әле 30 яшьтә тулмаган тап-таза, чибәр бер хатын иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Он беренче бүлек. Чиләгенә күрә капкачы. Вафа әрләнгә дворниклыкка ялланып, көздән алып язга чаклы эшләргә сүз бирде. Моның өчен ул 13 сум акча, бер пар тире бияләй, шикмән һәм бер кием киез итек алырга тиеш иде. Аның әле байда беренче тапкыр хезмәт итүе. Шуңа күрә байга ярар өчен җаны-тәне белән тырышып йөри башлады. Ул барлык приказчик һәм хезмәтчеләрнең кайвакыт тәһарәт тә алып тормыйча тырышып намаз укуларын бик тиз абайлап алды. Хуҗаның динлелекне яратканлыгы күренеп тора иде. Шуңа күрә Вафа да башкалар эшләгәнне үк эшли башлады. Яңа килгән дворник, приказчиклар һәм хезмәтчеләрнең сөйләшүеннән байның хезмәтчеләре азрак йоклап, күбрәк эшләүләрен яратуын ишетеп белде. Һәм беренче көннән үк бөтен кешедән соң ята, таң белән үк тора башлады. Һәр сүз саен Вафа Алланы телгә ала һәм көн саен 5 вакыт намазын укый торган булды. Хезмәтчеләр Вафаны әле 40 яше тулмаган булса да, бабай дип атадылар. Ул кеше күз алдында бик диндар, әйбәт бабай булып күренергә тырыша иде. Габдулла бай Вафаны эшкә алып, үзенең тырыш хезмәтчегә тиенгәнлегенә ышанды. Һәм еш кына әйбәт бабай таптым, ихтирамлы тырыш кеше дип сөйләнде. Килеп ияләшеп җиткәннән соң, хуҗалардан алып хезмәтчеләргә хәтле һәммәсе Вафаны сынарга кереште. Сынауны болай башладылар. Бер көнне пешекче хатын Вафаны аш өендә үзеңенә калдырып чыгып китте. Өстәл тулы тәмле-тәмле сый-нигъмәт иде. Вафаның моны күреп авыз сулары килде. Шулай да ул тыелып калды. Икенче бер вакытны пешекче хатын аңа берничә кайнар кабартма биреп,
Икесен үзенә алырга, калганнарын бер приказчикка илтеп бирергә кушты. «Кара аны, беркем күрмәсен, бикә сизмәсен», диде. Вафа кабартмаларны алды. Икесен үзе ашап, калганнарын тиешле кешесенә бирде. Моны берәү дә сизмәде. Берничә көн узганнан соң, Вафа мунча яныннан алтын алка тапты. Аны шундук бикәгә илтеп бирде. Бер көнне Габдулла бай Вафа белән сөйләшеп торганда кесәсеннән яулык алды. Һәм шул вакыт 1 сумлык кәгазь акчасы төшеп китте. Бай берни сизмәгән булып капкага таба китте. Вафа аның артыннан куып җитте дә, төшереп калдырган 1 сумны байга китереп бирде. Асрау кызлар Вафа аркылы приказчикларга сәлам әйттерәләр. Приказчиклар исә шул ук Вафа аркылы аларга бүләк җибәрәләр иде. Вафа һәр сынауны яхшы узды. Ул Габдулла белән Сәрвәрнең күңеленә тәмам ошады. Приказчиклар белән хезмәтчеләр дә аңа ышанып карый башладылар. Вафа турында сүз чыкса, һәр кайсы: «Безнең бабай ышанычлы кеше. Вафа ул гайбәт йөртә торган кеше түгел, сер саклый белә. Бабайга да ышанмагач, тагы кемгә ышанасың?» дияләр иде. Асрау кызлар аны хуҗалар өчен дип пешергән тәмле-тәмле ашамлыклар белән сыйлыйлар. Бай йортыннан урлаган вак-төяк әйберләр бүләк итәләр һәм аңа үзләренең эш серләрен ышанып сөйлиләр иде. Вафа приказчиклар белән асрау кызлар арасында арадашчы булып китте. Ул аларны күрештерә, аулактагы гашыйкларның тынычлыгын саклый иде. Кайвакыт аңа урланган әйберләрне тиешле кешесенә тапшырырга да туры килгәләде. Буларның һәммәсен ул бик белеп, бик оста эшли. Һәм аңа йомыш үтәгән сайын бүләк бирәләр, сыйлыйлар иде. Вафа бер йомыштан да баш тартмый иде. Үзенә ышаныч арткан сайын йомыш үтәгән хакы да арта бара. Ул приказчикларга аракы, папирос алып кайта, кич аларны өйдән чыгарып, төнлә аларның кайтканын капка төбендә көтеп тора. Вафа приказчикларның кырын эшләрен Габдулла байдан гына түгел, белергә тиеш булмаган хезмәтчеләрдән дә яшерә белә иде. Вафага әрлән дә ышана иде. Бер көнне ул Вафаны үзе яныннан дәшеп алды да: «Син, бабай, мин югында өйдә өлкән кеше бул. Асраулар, приказчиклар белән шаярмасыннар, күзәткәләп тор. Аларның аракы эчкәнен, тәмәке тартканын, кибеттән товар алып кайтканын, яисә берәр ярамаган уен уйнауларын күрсәң, миңа әйт. Абыстаеңа да күз-колак бул. Ул әле яшь, белмәссең», диде. Габдулла бай Вафаны үзенең баш шымчысы итеп, ара-тирә аңа 15-20 тиен акча бирә. Вакыт-вакыт хәтта кием-салым да бүләк иткәләп куя иде. Вафа әрләннең ышанычын ныгытырга, шул ук вакытта хезмәтчеләргә курку салырга да тырыша иде. Хезмәтчеләрнең кайбер ярамаган эшләре булса, ул байга: «Фәлән приказчик бүген иртән намаз укымады. Фәлән малай итекләрне киптермәде. Пшикче хатын чүлмәк ватты», дип әләкли башлады. Ул Габдулла байга хәтта хатыны өстеннән дә: «Хәерчегә зур бер телем ипи бирде. Чапанын капкадан чыккач кына бөркәнде», дип әләкли иде. Сәрвәр аңардан курка башлады. Вафага мул итеп тәмле ашамлыклар, вак-төяк әйберләр, хәтта киелгән киемнәр дә яватырды. Аның сандыгында Сәрвәр бикәнең иске күлмәкләренә дә, Габдулла байдан тама-тама җыелган бер тиенчек акчага да урын табылды. Аның бу сандыгында приказчиклар биргән түбәтәй, исле сабын, тасма, чәй кебек әйберләр дә саклана. Вафа буларны атна сайын диярлек калага килүче хатыны аркылы әкренләп авылга озата тора иде. Үзенең мондый урынга урнашуының кадерен ул бик белә, аннан тулысынча файдаланып калырга тырыша иде. Аның урынына туры сүзле, йомшак күңелле икенче бер кеше эләксә, ул монда ярашып яши алмас, бик тиз куып чыгарылган булыр иде. Бөтен сыйфатларны әнисеннән алган бозык табигатьле, 200 Вафа исә җинаять эшләүдән дә курыкмый. Аны хәтта гөнаһ дип тә санамый, ул нәкъ урынына килеп эләккән иде. Чиләгенә күрә капкачы дигән мәкалдә әйтелгәнчә, Вафа нәкъ үзенә ярашлы җиргә туры килгән иде. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар.
Ашлык урынына балчык. Уникенче бүлек. Ходай китергән кунак. Сафа абыйсын эзләп тапкан вакытта Вафаның эшләре иң көйле барган чак иде. Габдулла бай Минзәлә ярминкәсенә киткән. Вафа баш шымчы буларак йорттагы бөтен хакимлекне диярлек үз кулына алган иде. Сафа кыяр кыймас кына ян капканы ачып, әрләннәр ишек алдына килеп керде. Ишек алдында бикә кыйнаганга бер кечкенә генә йомышчы малай елап тора иде. Байның хатыны: "Җаныңны суырып алырмын, байга әйтәм", дип малайны кыйный бирә иде. Сафаның әкрен генә янына килгәнен хатын сизми калды. Ир кешенең тамак кырганын ишеткәч, ул мамык шәленең очы белән авызын каплады да: "Бигайбә абзый кеше, хуҗалар өйдә юк", диде. "Мин хәер сорашмыйм, абыстай. Мин бер кешене эзлим", диде Сафа. "Нинди кешене?" "Мәүлә Кылы авылыннан Мөхәммәд Вафа дигән кешене. Аны сездә тора дигәннәр иде." "Нигә кирәк ул сиңа?" "Мин аның энесе булам." Сәрвәрнең чырае үзгәреп китте. "Бәлеш, мин сине тагы хәерче дип торам", дип башын ишек алды түрендәге өйгә таба борды да: "Бабай, бабай!" дип кычкырды. Тавышны ишетеп өйдән Вафа чыкты. Аның бер аягында киез итек, икенчесендә оек кына иде. Җиңнәрен терсәк тиңентең сызганып җибәргән, тәһарәт алырга җыенган булган күрәсең. Сафаны күргәч ул: "Барыйм микән, юк микән, сөйләшим микән?" дип уйланды. Бераз вакыт ишек төбендә тукталып торды, аннары тиз генә энесе янына килә башлады. Араларында берни булмаган кебек кул бирешеп күрештеләр. Вафа Сафаны хезмәтчеләр өенә алып китте. Ага-эненең озаклап сөйләшерлек сүзләре юк иде. Авылда күңелле хәбәрләр юк. Күңелсезләрен Вафа хатыны аркылы да җитәрлек ишеткән иде. Күрешкәннән соң Вафа Сафаның калага ни йомыш белән килеп чыкканлыгын сорады. "Сайга утырдым, абый", диде Сафа. "Ашарга берни калмады. Әби белән хатын ярымач утыралар. Саклап тоткан атыбыз да җилдә чайкала. Сатарлык нәрсә юк. Менә бирегә килдем. Берәр эш табып булмасмы дигән идем. Теге вакытны бик ялгыш иттең. Ул ирдәүкәгә юкка әйләндең. Безне тыңлап, Гыймадый кызына әйләнгән булсаң, хәзер менә бу хәлгә төшмәс идең. Сугылмаган кибәненнән бабаң үзегезгә арыш бирер иде. Шәт, миңа да 7 ят кешенең бусагасын таптып йөрергә туры килмәс иде. Теге вакытны бик ялгыштың, энекәш, бик ялгыштың. Үткән-беткән эш турында сөйләшмик инде. Мин үземнең эшемнән үкенмим. Һәркем үзенчә эш кыла. Мин сиңа хәлем кыен икәнен сөйләп бирдем. Мин эштән курыкмыйм. Кулым белән эшләп, тамагымны туйдыра алыр идем. Монда эш табып булыр микән? Берәр нәрсә киңәш итә алмыйсыңмы? Сине әнә шуның өчен дип эзләп килүем иде." Беләм. Болай сүз чыкканнан гына әйтүем. Ярый. Искегә тисәң, исе чыгар ди. Хәзер эш табуы бик кыен инде. Шулай да уйлашып карарбыз, бәлки табарбыз, Алла боерган булса. Шул вакыт кыңгырау чылтырап, Вафа ишеккә йөгерде. Ул хезмәтчеләр өенә кире әйләнеп кергәч, ике туган сүзне дәвам иттерделәр. "Безнең бикәнең әтисенә хәзрәткә дворник кирәк икән. Тик син ярап бетәрсең микән, белмим", диде Вафа. "Нигә?" Энекәш, байларга ярау ансат түгел ул. Кайвакыт шундый китереп кысалар. Кабыргаларың шытырдый башлый. Монда суга төшеп, суда батмаска, утка кереп, утта да янмаска кирәк. Башыңа төшкәч өйрәнәсең инде. Байга хезмәт итү патшага хезмәт итүдән дә авыр түгелдер әле. Ни дисәң дә, бай мөселман кеше бит." "Мөселман кеше. Эшли белмәсәң, күрсәтер ул сиңа нинди мөселман кеше икәнен. Кала халкы ул кайбер кәфер эшләмәгәннәрне дә эшли. Исең китәр. Хәзрәт тә шундый кешемени? Барысы да бер иблис. Һәммәсендә бер калыпка суккан. Монда беркемгә ышанырга ярамый. Барысында үз башың белән чамаларга туры килә." Сафа аптырашта калды, эндәшмәде. "Сабыр ит. Бикә янына барып килим әле. Синең бүген ашаганың да юктыр. Әйдә бераз чәй эчеп, тамак ялгап алыйк. Безнең өчен дә байның сые табылыр. Рөхсәт итсәләр, шушында кунып та калырсың."
Ни, хәзрәтнең берәр кеше алганмы, юкмы икәнен белешермен, дип Вафа чыгып китте. Сафа самавырдан утлы күмер төшеп, берничә урыннан янган өстәлгә таянды да уйга калды. Хезмәтчеләр яши торган бу пычрак, салкын, сасы өй Сафа төн кунып чыккан постоялый двор шикелле үк иде. Зурлыгы белән генә ул постоялый двордан аз гына кечерәк булыр, аннан соң лакан өстендә ватык юынгыч урынында зур җиз комган тора иде. Сафаның күңеленнән һаман да бая абыйсы әйткән сүз китмәде. Монда суга төшеп, суда батмаска, утка кереп, утта да янмаска кирәк. Вафа ашый башлап та ашалып бетмәгән бәлеш, паштет кисәкләре, каткан күмәч һәм күксегән кабартмалар салган зур бер поднос күтәреп кайтты. Шул азыкларның барысын өстәлгә бушатты. «Иркенләп бер чәй эчик әле», – диде ул, самавыр тергезергә керешеп. Төрле зурлыктагы юылмаган чынаякларны әзерләп куеп, Вафа китек борынлы чәйнеккә хуҗалар йортыннан алып чыккан бер чеметем чәй салды, каяндыр йөзем белән хөрмә табып алды. Берничә ай буе ачлы-туклы яшәгән Сафага искереп күгәрә башлаган бәлеш кисәкләре дә җәннәт азыгы булып тоелды. Сафа буларның барысын бик тиз юк итте. Каешын чишеп җибәрде, йөзе алсуланып китте, күзләре елтырый башлады. «Булды, туйдым, Худайга шөкер», – диде Сафа, чынаягын каплап. «Бике сиңа бер кич кунарга кушты. Әтисе дворник алмаган икән әле, урын буш. Иртәгә барып кайтырбыз. Без йокларга бик соң ятабыз. Түземең җитмәс. Кеше югында йоклап ал», – диде абыйсы. Сафа шатланып, «Бераз ятып алыйм алайса, бик арыганмын», – диде. «Ярый йокла, кымачаулаучы булмас. Мин чыгып, эшлисе эшләрне эшлим әле», – диде Вафа. Сафа баш астына тунын салды да тирән йокыга талды. Инде тамам төн җиткәч, ул кешеләр сөйләшкән тавышка уянып китте. Магазиннан приказчиклар кайтканнар икән. Сафа үзенең кайда ятканлыгын тиз генә аңлаша алмый торды. Габдулла байның хезмәтчеләре йортында икәнлеген абайлагач, ялт кына сикереп торып, күзләрен угаларга кереште. Приказчиклар ят кешегә гаҗәпләнеп карандылар. Өйгә Вафа кереп, «Бүген бездә кунак бар әле. Авылдан энем килде», – дигәч кенә приказчиклар Сафа янына килеп, ике куллап күрештеләр дә, амин тотып бит сыпырдылар. «Энең үзеңнән картырак икән, бабай», – диде берсе шаяртып. «Картаерсың, авылда аш яшәп кара әле. Габдулла байның ашын бик тиз сагынырсың», – диде Вафа. Приказчиклар тәһарәт алып, намаз укыдылар да табынга килеп утырдылар. «Бүген аш тәмлерәк икән, ите дә мулрак, ярмасы да күгәрмәгән», – диде берсе. «Кунак хөрмәтенә инде бу», – диде икенчесе. «Хәерлегә булсын, этләре генә котыра күрмәсен. Безнең бикә бик игътибарлы булып китте әле», – диде өченчесе. Көлешеп алдылар. Аш ашап, сөтсез һәм шикәрсез чәй эчкәннән соң йокларга җыена башладылар. Башка көннәрне сәкеләрдә урын кысан була торган иде. Бүген кайберләре өйдә булмаганлыктан, барысы ятып беткәч, Сафага да буш урын табылды. Приказчикларның әле берсе, әле икенчесе Сафага я мендәр, я ястыгын тәкъдим итте. Берсе хәтта бер юрганны икәү ябынырбыз дип, үзе янына янәшә ятырга да кыстап карады. Сафа бөтенләй баш тартты. Калага килгәч, базарда булар шикелле егетләрнең үзен мыскыл итүләрен онытмаган иде әле ул. Приказчиклар йокыдан торганда тышта әле караңгы, таң атып өлгермәгән иде. Алар тиз-тиз генә тәһарәт алып, намаз укыган булдылар да, ашыга-ашыга берәр чиньяк чәй эчеп, кибеткә киттеләр. Сафа сәкегә ятты һәм үзе дә сизмәстән тагы йоклап китте. Вафа ишек алдын, тротуарларны себерде, абзарны җыештырып, сыерларга азык салды, аларга җылы су эчертте, утын ярып куйды, кучерга атларны карарга булышты. Шуннан соң гына хезмәтчеләр өенә кайтып, суынган самаварны җылытты. Сафа сәкедән торып, салкын су белән юынып алды. Абыйлы-энеле икәү табынга утырдылар. Чәй эчкәннән соң Вафа бикә янына барып рөхсәт сорады да, энесен бикәнең атасы янына алып китте. «Кеше кирәген кирәк тә, тик нишләргә инде менә? Хакын бик зур сорамаса, шәт алырмын да. Синең энең дә бугай әле», – диде мулла, Вафаның сүзен тыңлаганнан соң. «Ала күр инде берүк, хәзрәт.
Алла боерса, үзем шикелле үк әйбәт, тырыш хезмәтче булыр. Күпме сорыйсың соң? Күпме бирәсең инде, мулла абзый? Рәнҗетмәссең шәт, диде Сафа. Ярар, ашау миннән, үлем Ходайдан дигәндәй, кием салымың бармы? Җәйгә чаклы эшләсәң, 10 сум бирермен. Әз бит, мулла абзый, авылда хатыным белән әби карчык калды, аларны да ашатырга кирәк. Хей, җәйгә чаклы күп калмады инде. Кышның яртысы узды. Сине ашатырга да кирәк бит әле. Әзрәк шул, хәзрәт. Киемен дә бирмисең, ярар инде. Энем карлар эри башлаганчы эшләр. Кием дә бирмисең, 15 сум түләрсең инде, дип сүзгә Вафа да кушылды. Хәзрәт күңеленнән исәпләп чамалап торды да, кыйммәтрәк инде кыйммәтендә, шулай да ярый, хәерле булсын. Синең энең дә икән, тик намус белән әйбәт хезмәт итсен, диде. Сафа постоялый дворга барып, аннан әйберләрен алып килде, һәм шул минуттан соң ул дворник булып китте. Берничә көн эшләгәннән соң, бик озак үтенеп сорагач, һәм Вафа да ярдәм иткәч, ул задаткага 5 сум акча алып авылга җибәрде. Алабута сатып алганнан соң калган акчага атка бераз салам юнәтергә кушты. Мулланың йорты Габдулла бай йортыннан әллә ни аерылмый иде диярлек. Аерма тик зурлыкларында гына иде. Сафа көченнән килгән кадәр һичбер карышусыз бөтен эшне эшли бирде. Тик абыйсы шикелле йортлач бер кеше булмаганлыктан, ул бу йорттагы кешеләрнең гаепләреннән файдаланырга уйламады да. Шуңа күрә Сафага берәүдән дә әҗер тимәде. Аны берәү дә сыйламый, аннан берәү дә курыкмый иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Унөченче бүлек. Бажалар. Минзәлә ярминкәсеннән әрлән бик кәефе кырылып, борчуга сабышып, караңгы чырай белән кайтып төште. Бөтен губернаны аждаһа тырнакларын батырган кебек ачлык буып алган иде. Сәүдә бик начар булды. Тау-тау итеп китереп өйгән товарлар сатылмый калды. Сатудан җыйган акча кредиторларга түләргә дә җитмәде. Күчтәнечкә ярминкәнең атаклы сыйлары саналган симез күркә белән балан бәлешләре дә алып булмады. Габдулла байның башында 2нче тапкыр банкротка чыктым дип, Мәскәү фабрикантларын тагын бер тапкыр эшкәртү уе туды. Юлдан кайтып, ял итеп алганнан соң ул йортындагы шымчыларын чакырып сорау алырга кереште. Вафаны иң соңыннан гына дәштереп алды. Моңа Вафа алдан ук әзерләнеп куйган иде. Авылдан энем килгән иде. Бикә рөхсәте белән минем янда бер кич кунып чыкты. Бикәнең әтисенә эшкә урнаштырдык, диде Вафа. Ишеткән идем, бик яхшы иткәнсез. Я, ничек, энеңне кунак иттеңме соң? Бикә бик әйбәт кунак итте бай, зур рәхмәт инде. Бикәңнең тегенди-мондый эшләрен сизмәдеңме? Нахак сүз сөйли алмыйм, берни дә сизмәдем. Кунакка баргалагандыр ич. Ничә тапкыр барды соң? 12 тапкыр кунакта булды, 5 тапкыр әтиләренә барды, 3 тапкыр үзе кунак җыйды. Алай икән, дип куйды Габдулла бай. Приказчиклар башкалар турында ни диярсең? Вафа бер приказчик белән бер асраудан үч алырга җай чыкканын сизеп, булуын булды инде дә, тик әйтергә генә куркам, диде. Ул шулай дигәч, әрлән сагая калды. Әйт, курыкма, нәрсәдән куркып торасың? Сине нишләтә алалар? Гайнетдин белән Сәрби хакында әйтмәкче идем дә куркам шул бай. Икесе дә бик әшәке кешеләр. Әллә нинди гайбәт ягулары бар. Аннары үземә генә начар булып калыр. Әйт, агай. Сиңа бер ни дә булмас. Нинди гайбәт яқсыннар ди. Мин сиңа барыбер ышанам. Май шүлмәге тышыннан билгеле диләр. Гайнетдин белән Сәрби шаяралар бай. Әйтүе дә уят, уйнашлык итәләр. Байның төсе үк үзгәреп китте. Фасыклар, булай булса бөтен йорттан фәрештәләрне качырып бетерерләр. Бик булыр алардан, үзем дә шикләнеп йөри идем шул. Я сөйлә, каян белдең? Ничек белдең?
Мин аларны күптән сизенеп йөри идем инде, бай. Тик үз күзем белән күрмәгәч, әйтергә генә кыймадым. Гөнаһлы буласым килмәде. Я, дөрес булмас, мин әйтәм. Я, шуннан. Син ярминкәгә китеп, 3-4 көн узгач, бер көнне кич Гайнетдин тышка чыкты да юк булды. Мин шикләнә калдым. Сылтау тапкан булып аш өенә кердем. Аш өендә Сәрби дә юк, кая киткәнен беркем белми. Буларны эзләргә керештем. Әбрәкәйгә, базга, утын сараена, пешенлеккә дә күз салдым, бер кайда да юк булар. Алдагы көнне генә мунча якканнар иде. Ходайның хикмәтедер күрәсең, шунда күңелемә килеп, мунчаны да карыйсы иттем. Белмим, бик ашыккан булганнардырмы, әллә онытканнармы, ишекне эчтән бикләмәгәннәр иде. Шыпырт кына килеп, ишекне ачтым да, шырпы сызып карасам, булар. Я, нишлиләр? Нишлиләр дип, сәкегә ятканнар да зина кылалар. Тфу, нәҗесләр. Шуннан икесе дә сикереп тордылар да, күз яше белән гозерләп ялынырга керештеләр. Зинһар өчен, агай, безне хур итмә инде. Берәүгә дә әйтә күрмә. Яхшылыгыңны гомергә онытмабыз диләр. Иртәгесен бүләкләр китерделәр миңа. Шуннан соң Вафа, торып тор әле, бай. Хәзер мин сиңа аларның бүләкләрен китереп күрсәтим дип, хезмәтчеләр өенә йөгерде. Бераздан әйләнеп килеп, бай алдына унлап кул яулык белән 2 көмеш кашык китереп салды. Яулыкларын кибеттән Гайнетдин алып кайтып бирде. Кашыкларны Сәрби бирде, диде Вафа. Габдулла бай барысын җыеп, кесәсенә тыкты да: «Вакытында әйткәнең өчен рәхмәт, агай. Моннан соң да сизгән берен әйтә торырсың», дип ишеккә таба китте. Гайнетдин белән Сәрбине Габдулла бай шул ук көнне үк йортыннан куып чыгарды. Башкаларга да эләкми калмады. Әрлән кибетендәге барлык приказчикларны тетеп сүкте. Берничә малайны кыйнап ташлады. Хәтта ышанычлы кешесенә дә әллә нинди гаепләр тагып каныкты. Моның белән генә тынычланмыйча, үзеннән бурычка товар алучы күптәнге клиентлары белән дә ачуланышты һәм көне буе кәпәренеп, кибеткә товар алырга керүчеләргә бәйләнде. Ахырында ул ярсып-тузып, Мәскәүдән һәм Варшаудан килгән вояжерларны кибетеннән төткәләп чыгарды да, артларыннан товар өлгеләре салган чемоданнарын ыргытты. Бу көнне Габдулла бай ярминкәдәге дулаган аю шикелле котырынды. Кич җиткәч, шул хәлендә өенә кайтты. Җиз комганга тутырып куйган су артык салкын кебек тоелды аңа. Шуннан соң комганны ыргытып бәрде, комган мич кырына бәрелеп, янчелеп килде. Әрлән кайнап утырган самаварны тибеп аударды, авыр гына кара савытын алып көзгегә бәрде. Үй эчендәгеләр һәммәсе куркышып, дер калтырап тора башладылар. Шуннан соң ул ачу ярсу белән: «Нәрсә карыйсың син? Асраулар әйберләрне урлый, приказчиклар белән уйнашлык итә. Ә син берни белмисең», дип хатынына ябырылды. «Ни булды сиңа бүген? Йорт эчендәге караклардан сакланып бетеп буламыни?» диде хатын. «Теләгән кеше саклана. Син йортта хуҗа була белмисең. Асраулардан куркып торасың, килмешәк, ялкау». Бу сүзгә инде Сәрвәр бикә дә түзмәде. «Нишләп мин килмешәк булыйм? Ниткән ялкау мин?» «Ах, син мулла калдыгы! Миңа каршы киләсең мәле?» дип Габдулла хатынының яңагына чалт-чылт сугып та җибәрде. Хатын үкереп елый-елый ирен каргарга тотынды. «Я Раббым, миңа суккан өчен кулың корысын иде. Мин мондый җәберләрне күрергә өйрәнмәгән». Бай тәмам туарылып китте. «Өйрәнмәсәң бар, кит! Иртәгә үк куып җибәрәм! Талак сиңа, талак, талак! 1000 тапкыр талак!» дип ярсып кычкырды. Сәрвәр бикә мамык мендәргә капланып, үкереп еларга кереште. Ниһаять бай, кычкыра-кычкыра хәле бетеп, тамагы карлыгып, икенче бүлмәгә чыкты да, чишен-минитми диванга ауды. Иртәгесе көнне иртән ул чәй дә эчмичә кибетенә китте. Сәрвәр бикә гадәтендә булмаганча, киенмичә, бизәнмичә, бармагына балдакларын да кимичә әтиләренә китте. Кич җитеп, ирләр кибеттән кайтты. Озакламый Сәрвәрнең әтисе дә килеп җитте. Күрешеп исәнләшкәч, мулла дога кылып алды да, күтәрелеп карамастан, тәэсирле бер тавыш белән ипләп кенә сүзгә кереште. «Сездә бик күңелсез хәлләр булган икән, кияү. Ходай кушып, ахыры хәере белән бетсен инде», диде. Габдулланың эшне зурга җибәрмичә, бу хәлдән тизрәк котыласы килә иде. «Булды шул, бабай, булды. Тормыш иткәч, табак савыт шалтырамый тормый инде», диде ул.
Анысы шулай да, кияү. Син бит кулыңны да уйната башлагансың икән. Минем кызым кагылып-сугылып үскән бала түгел, үзең дә беләсең. Тегендей-мондый мужик кызы түгел ул. Кемгә кияү тиешле кеше икәнеңне онытмаска иде. Габдулла байга бабасының кургаш кебек авыр сүзләре тәэсир итте. Ул шүрләп тынып калды. Кичәге ачуы бөтенләй сүрелеп юкка чыкты. Әрлән үзен гаеп эшләгән бер көчек кебек хис итте. Гаепле кеше шикелле башын иеп, гаеп миндә, бабай, булды да бетте. Бер юлга гафу ит инде. Мондый хәл бүтән булмас, диде. Мин гафу итәрмен дә. Менә Ходай гафу итәр микән? Шәригать кичерерме? Ахмак, сиңа... Габдулла бай мулланы сүзеннән бүлдерде. Үзенең гаебен йомшарту өчен ул сабыр гына, юаш кына әйтеп, бәлкем, никахны яңартырга кирәктер, дип сорады. Ул гына аз, диде хәзрәт. Син бит ул сүзне 3 тапкыр әйткәнсең. 1000 тапкыр дип тә кычкыргансың әле. Шулай булгач, хәзер тәхлил кирәк инде. Габдулла бай кота алынып, тәхлил, диде. Бу сүзнең мәгънәсен бик яхшы белә иде ул. Хәзер инде ул кичәге дулавы ярсуы өчен торган саен үкенә бара иде. Бер вакыт Әрлән үзе дә бик риза булып, бер дустының хатыны белән тәхлил уздырган иде. Әмма аның үз хатынын икенче бер кешегә һич тә биреп торасы килми иде. Андый эшкә бер дә җаным тартмый шул, бабай. Берәр башка чарасы юкмы соң? Диде ул. Тинтәк, ахмак, Ходайны алдамакчы буласыңмы? Гомерең буе зина кылып яшәргә уйлыйсыңмы? Диде мулла. Шулай итеп, Габдулла байга ризалашырга туры килде. Башка чара юк иде. Мулла кияүе белән кызына тәхлил уздырып, никахны яңартканчы бер-беренә якын килмәскә, икесе ике бүлмәдә йоклап, аерым торырга кушты да китеп барды. Ике якта тәхлил өчен кулай кеше табарга тиеш иде. Габдулла бай да, бабасы да кеше эзләргә керештеләр. Бай йортындагы тормыш һаман үз җае белән бара кебек. Тик Габдулла белән Сәрвәр генә шәригать кушканга буйсынып очрашмаска тырышалар. Алар аерым ашыйлар, аерым бүлмәләрдә йоклыйлар. Хәтта кирәкле эш турында да чит-ят кешеләр шикелле ябык ишек аша гына сөйләшәләр иде. Габдулла бай үзенең танышлары арасыннан тәхлилгә ярардай кешене һаман да әле сайлап ала алмады. Аларның берсен дә хатыны белән ялгыз калдырырга теләми иде ул. Бабасы әйткән кешеләрне дә ошатмады. Мәдрәсә шәкертләренең дә әйтәсе дә юк. Аларны ул якын китерергә дә курка иде. Карт мәзингә килгәндә, аның ниндидер яман авыруы бар дип сөйлиләр. Габдулланың җәен-кышын мәдрәсәдә яшәгән бер сукыр картка да күңеле ятмый. Чөнки аның турында бер сәүдәгәр йортында тәхлил уздырганда, бик озак вакыт сәүдәгәрнең хатыны яныннан чыкмый яткан дип ишеткәне бар иде. Шул рәвешчә берничә көн узып китте. Әрлән уйлана эзләнә торгач, Вафага тукталды. Шул хакта бабасы белән дә киңәште. Үз нәүбәтендә мулла да Вафаны хуп күрде. Бер көнне кич мулла белән кияүе Вафаны өскә катка чакырып, ул эшләргә тиешле эшне сөйләп бирделәр. Вафа, байның кушканына буйсынган бер кеше шикелле, бу эшкә һичбер карышусыз риза булды. Караны, соңыннан киреләнеп маташасы булма. Хатынны аерырга теләмим дип әйтмәссең дип ышанам мин сиңа, ә? Диде мулла. Алла сакласын, хәзрәт. Әллә мин кеше алдап йөрүче бер бәндәме? Диде Вафа. Башка берәүгә ышанмасаң да, безнең агайга ышанырга була, дип куйды Габдулла бай. Шахит итеп ике приказчикны чакырдылар. Шулар алдында Сәрвәрне дворник Вафа белән никахладылар. Шахитларга берничә шәртиен акча биреп, бу турыда бер кемгә дә бер сүз ычкындырмаска дип ныгытып кисәтеп куйдылар. Габдулла бай аргы бүлмәгә кереп бикләнде. Вафа хезмәтчеләр өенә кайтып, үтмәс пәке белән сакалын төзәтте, мыегын җынаклады. Юынып, эчке күлмәк ыштанын алмаштырды. Һәм шуннан соң ул бай йортына кире килеп, байның йокы бүлмәсенә керде. Анда аны Сәрвәр бикә көтеп тора иде. Бай исә бу вакытны үз бүлмәсендә утын сүндерде дә әкрен генә шишенеп йокларга ятты. Ләкин йоклап китә алмады. Габдулла бүлмәсеннән чыкты, үзләренең йокы бүлмәсе янында туктап, ишек ярыгына колагын куеп торды. Иштән бер тавыш та ишетелми иде. Иелеп йозак тишегеннән карады, тик берни дә күрә алмады. Шуннан соң ишекне тартып карады, ишек эчтән бикләп куелган иде. Үзләренең йокы бүлмәсе ишеге төбеннән Әрлән байтак вакыт китә алмый торды.
Бүлмәсенә кергәч тә кәефе яхшырмады. Күзенә һаман йокы керми иде. Шуннан соң ул тиз-тиз генә киенде дә тышка чыгып китте. Хезмәтчеләр өенә килеп, сер тота белә торган бер приказчикны уятты. Теләсәң күпме хакка, теләсәң каян берәр шешә аракы табып китер. Үтереп тешем сызлый, түзәрлек чамам калмады. Бәлки аракы бераз җиңеләйтер. Бар, тиз йөр, дип боерды. Габдулла бай приказчикның кайтканын көтеп, кар өеме янына килде. Вафаның себеркесен алып, болай да чиста ишек алдын себерергә кереште. Җитез приказчик байны озак көттермәде. Габдулла бай бер шешә аракыны әйбәтләп кенә бүлмәсенә алып керде, шешәнең төбенә сугып бөкесен чыгарды да, авызыннан гына агызып, гылт-гылт эчәргә кереште. Бер шешә аракыны эчеп бетергәч, йөрәге бер кадәр басылган шикелле булды. Күңелендә мин хәзер үк нәрсәдер эшләргә тиеш дигән бер уй кузгалып, шул уй аңа тыңгылык бирмәде. Ниһаять, бүген аның ястү намазын укымаганлыгы исенә төште. Төрле төстәге ефәк җеп белән чиккән намазлыкны идәнгә җәеп, Габдулла бай шул келәм уртасына басты да, ята-тора намаз укый башлады. Берничә минуттан соң инде ул идән уртасында гырылдап йоклап ята иде. Иртәгесе көнне бай йортында таңнан торып тышка чыккан кешеләр Вафаны ишек алдында күрделәр. Ул зур агач көрәк белән кар көрәп йөри иде. Габдулла бай үз вакытында йокысыннан торды, табынга утырып чәй эчте. Шуннан соң йокы бүлмәсе ишеге төбенә килеп, ишекне шакыды да: «Бикә!» дип эндәшеп карады. Сәрвәр һаман әле йомшак түшәгендә ята иде. Хатын ефәк тышлы юрган астында рәхәтләнеп киерелә-киерелә иренеп кенә: «Әү!» диде. «Агай бүлмәдәме?» «Юк. Ул әллә кайчан чыгып китте инде». «Әйтмәдеме?» «Нәрсә әйтмәдеме?» «Теге әйтергә тиешле сүзен». «Юк, бер сүз дә әйтмәде». «Нигә?» «Мин каян белим? Әйтмәгәч әйтмәде инде». Шул чак Габдулланың тамагы кибеп китте. Нишләмәк кирәк? Үз гомерендә ул байтак тәҗрибә җыеп, сак эш итәргә өйрәнгән иде. Шуңа күрә бу юлы да сабырлык белән түзәргә булды. Тышка чыккач, баскыч төбендә аңа байның кушканын үтәргә әзер торган кыяфәт белән Вафа очрады. Кулына себерке тоткан иде ул. «Я, хәлләр ничек, агай? Әйбәт кенә йокладыңмы?» диде Габдулла. «Бик шәп булды, бай, зур рәхмәт», диде Вафа. Габдулла бай кесәсеннән 10 сумлык акча чыгарып, дворникка тоттырды. Вафа акчадан баш тартмады. Икесе дә амин тотып битләрен сыпырдылар. Бай китәргә ашыкмады. Вафа берәр сүз әйтмәсме дип көтә шикелле иде ул. Тик Вафа бер сүз дә әйтмәде. Шуннан соң Габдулла бай җиңел чанага утырып базарга китеп барды. Кич белән яңадан мулла килде. Ике карт, кияү белән бабай, дворникны сайлап ялгышканлыкларын сизә башлап, аптырашып башларын чайкадылар. Вафадан теге сүзне ничек әйттерү турында байтак кына уйлашып утырганнан соң, тагын бер көн көтәргә булдылар. Төн җиткәч кенә Вафа тагы бай йортына килде. Тәрәзә араларына көзгеләр куйган, идәннәренә йомшак ефәк келәм җәйгән бүлмәләр аша узып, ул байның йокы бүлмәсенә керде. Йомшак мамык түшәктә Сәрвәр бикә аны көтеп ята иде инде. Габдулла бай нишләргә, үзен кая куярга белмичә, кучерын уятты да ат җигәргә кушты. Ләкин ниятеннән кире кайтты һәм үзе кайтканчы кучерга көтәргә кушып, капкадан чыгып китте. Йөрәгендә көнчелек хисе белән бергә уянган теләген баскач, ул йолдызлар сүнә башлаганда гына өенә кайтты. Авылда эш эшләп гомер иткән, бөтен тирә-якка атаклы көрәшче булган Вафаның көч-куәте күп иде әле. Киң җилкәле, таза беләкле мондый ирнең кочагы Сәрвәргә бик тансык, рәхәт тоелды. Шуңа күрә икенче көнне иртән уянгач ул Вафага: «Сине кысарлар алар. Талак дигән сүзне әйтергә ашыкма, бирешмә. Бераз рәхәтләнеп калыйк әле», диде. Вафа: «Моның азагы начар булыр бит», дип курыкканлыгын әйтте. «Берни булмас. Бик кирәк булса, 2 көннән соң әйтерсең. Кара аны, оттырма, акчаны күбрәк сора. Кирәк була ул акча». «Бирерләрме соң?» «Бирерләр, бирерләр. Тик үзең генә бирешмә». Шул рәвешчә Сәрвәр бикә үзенең карт иреннән үч ала иде. Икенче көнне иртән Габдулла бай тагы ишекне шакып хатыныннан: «Әйтмәдеме?» дип сорагач, бу юлы да юк дигән җавап ишетте. Вафа аңа тагы баскыч төбендә очрап, байны сүзсез генә базарга озатып калды. Кич белән мулла килде,
картлар киңәшкәннән соң тагы бер көн көтәргә булдылар. Кинәт кенә килеп чыккан бу гаҗәп хәл турында беренче кичне әле берничә приказчик белән асраулардан бер-ике кеше генә белә. Күпчелек хезмәтчеләр берни белми иде. Көндез бөтен йортта бу хакта чыш-пыш килеп сөйләшә башладылар. Кич җиткәндә инде бу яңалык һәммә кешегә билгеле булган иде. Икенче көнне кич белән бөтенесе Вафаны: «Хәлләр ничек соң, агай? Байның түшәге йомшакмы? Бикәнең куены татлымы?» дип ачыктан-ачык үрти башладылар. Өченче көнне асраулардан берсе, урамда бер ахирәтен очратып, бу яңалыкны аның белән дә уртаклашты. «Сер итеп кенә әйтәм үзеңә, ахирәт, Алла сакласын, бер үк кешегә ычкындыра күрмә. Безнең бай йортында гаҗәп хәлләр бар әле. Дворнигыбыз бикәнең ире булды», дип тезеп китте. Шулай итеп, бу яңалык йорт эченнән урамга чыкты. Асрауның ахирәте аны бөтен таныш һәм таныш булмаган кешеләренә таратты. Ул тәхлилне үзенчә аңлап, һәр кайсына бик зур сер итеп кенә: «Габдулла байның хатынына ачуы килгәндә әйткән ди. Рәхәттә яши белмәдең, майыңа чыдый алмыйча кытыра башладың. Менә шуның өчен мин сине акылга утыртыйм әле. Бөтен халык алдында үзеңне хур итәм», дигән ди. Ә хәзер бикәне дворникка хатынлыкка биргән ди. Билләһидер, ялганласам, баскан урынымда җир упсын. Миңа үзләренең асраулары сөйләде, диде. Приказчиклар да авызларын йомып йөрмәделәр. «Безнең байның хатыны һәр көнне дворник белән куна. Бай үзе аккым асты урамына кызлар белән типтерергә китә», дип сөйләделәр. Берничә көннән соң инде Габдулла бай йортындагы хәлне белмәгән кеше калмады. Бу хәбәр мәдрәсә шәкертләренә дә барып ишетелде. Алар тәхлилнең үз араларыннан берәрсенә эләкмәвенә бик үкенделәр. Бу яңа гайбәтне бөтен кала тәмләп сөйләде. Узган барганда Габдулла байга кешеләр аңа көлеп карап калалар. Менә шушы кеше инде ул, дип бармаклары белән төртеп күрсәтәләр шикелле тоела башлады. Карт хәзрәт тә, Габдулла бай да тәхлил өчен Вафаны сайлап, бик каты ялгышканлыкларын аңладылар. Бер көнне кич алар Вафаны чакырып алгач, мулла аңардан: «Нишләп син, агай, сүзеңдә тормыйсың?» дип сорады. «Нинди сүз?» диде Вафа. «Иртәгесе көнне иртүк хатының белән аерылышырга сүз биргән идең ләбаса. Оныттыңмы ни?» «Аны әйтәсез икән», диде Вафа. «Сүз бирүен биргән идем бугайда, хәзер менә сүземнән кире кайттым. Ярый торган эш түгел бит ул, Вафа агай». «Аның нәрсәсе ярамый, хәзрәт? Мин бит синең кызыңны урлап та, алдалап та алмадым. Шаһитлар алдында үзең никахладың. Син кирегә борып маташма. Без синең белән шаярмыйбыз», дип сүзгә Габдулла бай да кушылды. «Моның акылга сыя торган эш түгеллеген үзең дә бик яхшы беләсең. Форсаттан файдаланып, миннән күбрәк акча каерырга чамалыйсыңмы? Күпме кирәк? Әйт!» «Күпме бирәсең? Күпме сорыйсың?» «500 сум көмеш». «500 сум?» диде Габдулла бай шаккатып. «Ул кадәр акчаны саный белерсеңме соң?» «Акчасы булса саный белербез. Син саный беләсең ич әле. Минем синнән кай җирем ким?» Габдулла бай гәрлегеннән шартларга җитеште. Шуннан соң сатулашырга керештеләр. Әрлән башта 100 сум тәкъдим итеп, аз-азлап өсти барды. Вафа үзенекен 15-20 сумлап киметә башлады. Байтак кына тарткалашып, мулла да үгетләгәннән соң, ахырында 200 сумга килештеләр. Вафа акчаны кесәсенә салып, «Сәрвәр бикәгә миннән талак, талак, талак» дип, шәригать кушкан сүзләрне шартлатып әйтте дә чыга башлады. Габдулла бай кулын изәп аны кире туктатты. «Мондый эшләрдән соң инде, агай», дип әйтә башлаган иде, Вафа аның сүзен бүлеп: «Нәрсә әйтергә теләгәнеңне беләм, бай, беләм. Үзем дә китәм. Бер көндә артык тормыйм монда», диде. «Файдасын күр ул акчаларның. Тик кешеләргә генә сөйләп йөрмә», дип кычкырып калды бай аның артыннан. Бабасы җиңел сулап куйды. Бу төнне Сәрвәр бикә ялгызы гына йоклады. Икенче көнне иртән Вафа әйберләрен җыеп, приказчиклар белән асраулар сакларга дип биреп торган акчаларны һәм әйберләрне дә алып, Габдулла бай йортыннан чыгып китте. Абысының Әрлән байның баҗасы булганлыгы Сафага да ишетелде. Әмма Вафаның
Байдан шактый акча каерып киткәнлеген ул берничә көннән соң гына белде. Шулай да мулла киявенең соравы буенча Сафаны эшеннән куды. Вафа авылга күп акча һәм байтак кына мал белән кайтып төште. Бер атнадан соң авылга Сафа да кайтты. Тик аның кесәсендә берничә тиен акча гына бар иде. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Ундүртенче бүлек. Саулыгың булса, аты булыр. Әкрәм карыйның кара көнгә дип саклап тоткан запас икмәге юк иде. Ачлык чагында балаларын сабакка йөртү турында уйлаучы булмады диярлек. Мәктәпкә нибары унлап кына бала йөрде. Зур бүлмәне җылытып тору кирәк түгел. Анлык утыны да юк иде. Шуннан соң инде Әкрәм карый балаларга сабакны үзенең мунчасында гына укыта башлады. Җиһан абыстайның да эшләре шәптән түгел. Берничә куштанның кызларыннан башка бүтән укучысы юк иде. Әкрәм карыйның гаиләсе баштарак атна сайын садакага килгән ризык белән тукланып, ничек кирәк алай җан асрый ала иде әле. Әммә язга таба балалар бөтенләй сабакка йөрми башлады. Алар килмәгәч керем дә бетте. Карый үзенең балаларын агасына җибәрергә мәҗбүр булды. Балалар анда барасылары килмәсә дә, барып Шәмси муллага әтиләре әйтергә кушкан үтенечне тапшырдылар. Мулла йортында балаларны ашаттылар, ләкин Әкрәм карыйның гаиләсенә дип бер сынык та бирмәделәр. Әсма остабикә балаларга берничә кадак он бирермен дип ниндидер кул эше тоттырып җибәрде. Шуннан соң инде Әкрәм карый Сабирҗан мәзингә мөрәҗәгать итеп карады. Балаларга сабак укыткан чагыңда без сиңа хәл кадәренчә ярдәм иттек. Мондый вакытта аз ярдәм түгел ул. Моннан ары бездән өмет итмә. Ходай Тәгалә ачтан үтермәс әле, диделәр аңа. Башка куштаннардан ярдәм сорауның файдасы юк иде. Шуннан соң Җиһан абыстай нишләргә белмичә гаҗиз булып, бер көнне Саҗидәләргә килде. Саҗидәләрнең Сафа җибәргән акчага сатып алган алабуталары күптән ашалып беткән иде инде. Саҗидә буш киштәләрне 100 кабат тикшереп караса да бер ни таба алмады. Тышта инде яз җиткән, елгада боз кузгалган иде. Иске күпер ватлам, җимерләм, бетәм дигән шикелле язгы ташуда шатыр-шотыр килеп дер селкенеп утыра иде. 100 яшьлек Зөһрә карчык Җиһанны күргәч җанланып китте. Ашарга берәр нәрсә китерде микән әллә дип уйлап куйды. Сафа белән Саҗидә алай уйламадылар. Әкрәм карый гаиләсенең ни хәлдә яшәгәнлеген бик яхшы белә иде алар. Хәл-әхвалыгызны белем дип кердем. Ни хәлләрдә яшисез, диде Җиһан. Менә әкренләп тормашабыз инде абыстай, җан асрыйбыз әле. Син калада булып кайттың бугай, Әхмәт Сафа. Анда да тормыш җиңел түгелдер инде. Ярлы кешегә кайда да бер, абыстай. Шунда сүз өзелеп калды. Ашарга бер тагам ризыгыбыз калмады. Сезнең дә шулайдыр инде. Сезгә киңәшкә килгән идем. Нишләргә инде? Балалар кызганыч бит. Ачтан үтерербез микәнне инде аларны, диде Җиһан тынлыкны бозып. Саҗидә уйга калды. Сафа белән Җиһан авыр сулап куйдылар. Шул чак Саҗидә җанланып китеп, ят бер тавыш белән диярлек иренә эндәште. Карале. Нәрсә? Әгәр дә атны, алашаны. Нәрсә? Суйсак, дим. Әтиләр дә, Ильяс абыйлар да ач, үзебез дә, абыстайлар да. Итен 4 йортка бүләрбез. Халыкка паек бирәселәр ди. Бәлкем шуңарчы җиткерербез. Аллага тапшырыйк. Барыбер үлә бит инде ул. Узакламый яшел үлән чыга, үзең уйлап кара. Саулыгың булса аты булыр. Исән калсак юнәтербез, табарбыз. Яз узакка сузылса барыбер үләчәк. Үзебез үлсәк ат кемгә хаҗәт? Аллага тапшырыйк. Ичмасам тамагыбыз туяр, бүтәннәргә дә ярдәм итәрбез, бер изгелек эшләрбез. Бердән бер таянышыңнан да колак кагу бик авыр иде. Шуңа күрә Сафа бер ни дип тә җавап бирмәде. Җиһан абыстай әкрен генә ишеккә таба китте.
Сафа аңа карап торды да сүзләрен ачык итеп: «Абыстай, иреңә әйт, килсен. Бераз булышыр», – диде. Аннары Саҗидәгә: «Бар, бабай белән Ильяс абзыйны чакырып кил», – диде. 4 ир, кулларына бау белән зур пычак тотып, аягында көчкә басып торган арык алаша янына килә башлагач, ат үзенә бер хәл эшләтәселәрен сизде. Ул шулкадәр хәлсез иде. Аякларын бәйләгәндә хәтта колагын да торгызмады. Селкенмәде дә. Үзен җиргә егып салганда да карышмады. Әкрәм карый «Аллаһу әкбәр» дип үткен пычак белән атның муенына сызып җибәргәч кенә, алаша соңгы тапкыр дымлы җир исен тирән итеп сулап куйды. Сафа атны суеп бетергәнче өеннән чыкмады. Алашаның тиресен туный башлагач кына, ул да башкалар янына килеп кушылды. Ат суючылар тирәсенә котышкыч сәләмә киемле бала-чага җыйналды. Алар ярым түгәрәк рәвешендә утырышып, олыларның ат тиресе тунаганын бик кызыксынып карап тордылар. Берничә карт эт тә килеп җитте. Ләкин үзләренең ачы тәҗрибәләреннән чыгып, кешеләргә бик үк якын килмиләр иде. Сафалар ишек алдына берәр сөяк тимәсме дип, хәлсез ач күршеләре дә керде. Бөтен бите тәне җыерчыкланып, брешеп беткән бер карчык әледән-әле: «И Алла, өлгерми калганмын бит, савыт куеп канын җыеп аласы булган, бер көнгә җитәр иде», – дип сөйләнде. Ниһаять атның тиресен тунап бетерделәр. Аның итендә аз гына да майы юк, итенә караганда сөяге күбрәк иде. Итне 4 йортка бүлделәр. Ишәк карыннарын, үпкә бавырларын һәм сыйрак сөякләрен күршеләргә бирделәр. Һәркем үзенә тигән өлешне өенә күтәреп алып китте. Атның тиресен бик кыенга калсак кирәк булыр дип өй алдына элеп куйдылар. Халык өйләренә таралышты. Ат суйган төштә юеш җирне кымсызланып ялый-ялый этләр генә калды. Ач бала-чага су буена төшеп китте. Алар арасында Исмәгыйль дә бар иде. «Карагыз әле, нинди зур боз агып килә! Эх, ут ягып җибәрәсе иде», – диде бер малай, елгага таба күрсәтеп. «Әссалам, каян алабыз соң?» – диде икенчесе. «Менә бу да ярый», – дип, беренче малай кар астыннан чыгып, кояш җылысында кибеп өлгергән тирес өемен күрсәтте. Малайлар тирес өеме янына барып, аннан кушучлап яр буена тирес ташырга керештеләр. Берсенең шырпысы да табылды. Теге боз ярга якынлашкач, тирескә ут төртеп, боз өстенә ташладылар. Малайларның учагы төти-төти елга буйлап агып китте. Тук елларда бу уенга егетләр, хәтта олылар да катнаша иде. Кычак-кычак саламга ут төртеп, боз өстенә ташлыйлар иде. Бала-чага әнә шулай үзләре ягып җибәргән учакка кызыксынып карап торганда, көтелмәгән бер хәл булды. Әлеге тирес яккан зур боз кисәге иске күпергә барып бәрелде дә, күпер шатыр-шатыр килеп җимерелеп төште. Күпернең бүрәнәләре, такталары суга коелып, бөтерелә-бөтерелә агып китте. Малайлар: «Багор кирәк, багор! Күпер җимерелде!» – дип кычкыра-кычкыра урам буйлап йөгерештеләр. Ләкин алар кычкырганга берәү дә чыкмады. Шуннан соң балалар тынып өйләренә таралыштылар. Исмәгыйль өйләренә кайтып кергәндә, аш ягында мичтә дөрләп ут яна, казанда аш пешә иде. Малайның борынын кытыклап, тәмле ит исе килеп бәрелде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Он 15-нче бүлек. Басуда сабан туе. Кыш урталарында казна паёк бирәсе икән, ачларга икмәк җибәрәләр имеш, дигән хәбәрләр таралды. Ачларга дигән икмәк Казанга яз көне генә килеп җитте. Байтак вакыт ул шунда складларда ятты. Хөкүмәтнең ярдәмгә дигән икмәге авылга барып җиткәнче, ярлыларның барысы диярлек кырылып бетте. Язгы ташу сулары да агып бетте. Җылы кояш астында җир кибә башлады. Каладан бер язу килеп төште. Ач авылларның кешеләре
Үзләренә биреләсе икмәкне фәлән вакытка чаклы килеп складтан алмасалар, икмәксез калачаклар диелгән иде анда. Куштаннар бу эшнең үзләре өчен файдасы буласын чамалап, икмәкне авылга кайтарырга риза булдылар. Ниһаять, казна паёгы Мәүлә Колыга да кайтып җитте. Әмма бу юлы да икмәккә мохтаҗ кешеләргә тимәде ул. Фәйзулла старостаның тырышлыгы белән эре бөртекле яхшы арышны яртылаш койрык кушып, начар арышка алмаштырдылар. Ашлыкның байтак өлешен олаучыларга бирделәр. Мулла белән мәзингә дә берәр капчык илттеләр. Калганын җыенда бүтән кешеләргә бүлә башладылар. Куштаннар ашлыкны кешенең җиренә карап бүлүне таләп иттеләр. Шунда инде шау-шу, кычкырыш талаш купты. «Ниткән хәл инде бу картлар? Хатын-кыз белән бала-чаганың ашыйсы килмимени?» – диделәр. Тол Таҗи, Бүкән Фәхри һәм тагын берничә кеше ярсып-кызып ачларны якларга кереште. Шуннан соң куштаннарга чигенергә туры килде. Икмәкне җан башыннан бүләргә булдылар. Ләкин монда да авылдан киткән кешеләр белән үлгәннәргә өлеш чыгарыргамы дигән мәсьәлә килеп туды. Куштаннар үле җаннарга да өлеш тиешле дип дауладылар. Алар авылдан китеп, хәбәрсез югалганнарның һәм үлгәннәрнең җирләре белән бергә паёкларын да алырга чамалыйлар иде. Фикерләр икегә аерылды. Бер якта куштаннар белән кулаклар, икенче якта халыкның калганы иде. Хөкүмәт сезгә паёкны бушлай бирми, бурычка биреп тора, моның өчен түлисе була. Аннары үлгәннәр белән хәбәрсез югалганнарның җирләре өчен дә түләргә туры киләчәк. Алай тота кабагына хәл итмәскә, бу турыда ныклап уйларга кирәк, диде Файзулла. Бирәбез, бирәбез. Юк, бирмибез. Өлеш чыгарабыз. Юк, чыгармыйбыз, дип һәр як үз сүзен куәтләде. Шуннан соң тагын староста сөйләргә кереште. Әгәр дә без шушылай килешә алмый даулашабыз икән, ул чагында паёк бүлүне куеп торырга туры киләчәк. Старшина белән писердан сорыйсы булыр, алар ни әйтерләр, дип Фәйзулла кагазны бөкләде дә өенә китә башлады. Шул чакны халыкны этә-төртә Таҗи алга чыкты һәм староста каршына килеп: «Ах, бирән корсак, ачлар өлешенә кермәкче буласыңмы? Кибәннәрең белән бергә тотып яндырырга сине. Аннары белер идең», – дип кычкырды. Шау-шу басылды. Фәйзулла туктый калды. Таҗига каршы берәү дә җавап кайтармады. Фәхри белән тагы берничә кеше тавыш-тынсыз гына Таҗи артына килеп басты. «Я, әйтегез, безнеңчә бүләргә ризамы сез, юкмы?» – дип сорады Таҗи. «Юк, алай итеп булмый. Синеңчә икмәкне өләшеп бетерим дә, бурычын мин түлимме?» Таҗи сүзен теш арасыннан сыгып кына: «Аһа, алаймы?» – диде дә, йодрыкларын кысып, Фәйзуллага таба атлады. Фәйзулла читкә тайпылды. Кемдер алар арасына кереп, Таҗине артка сөйрәделәр. Җыен бозылды, халык шаулаша, кайный башлады. Болай булса, эшләр яманга китеп, куштаннарның җыеннан исән-сау ычкына алмаулары да бар иде. Тик ачлык көчлерәк булып чыкты. Барысы да мондый хәлдә эш озакка сузылыр. Сугыш талаш аркасында паёк өләшенми калыр дип курыктылар. Таҗи бу хәлне аңлап, ачуын тыеп булса да бер читкә китте. Куштаннарның сүзе өскә чыкты. Ачларга кеше башына 20-30 кадак чүпле арыш тиде. Байлар исә берничә шарпыт алдылар. Хуҗасыз калган җирләр өчен салым түләргә вакыт җиткәч, куштаннарның ул бурычның бөтен авырлыгын шул ук ярлылар җилкәсенә салачагына шик юк иде. Арыш биргәннән соң озакламый чәчүлеккә сулы, арпа һәм бодай да өләштеләр. Куштаннар бу юлы да алдатмады. Орлыкны җан башыннан түгел, бәлки җиргә карап бүлделәр. Ачтан үлгәннәр һәм хәбәрсез югалганнарның җирләрен байлар үзләренә алдылар. Сабан ашлыкларын чәчәр вакыт узган булса да, крестьяннар: «Үлсәм үләм, барыбер җиремне чәчәм, җиремне тырнагым белән тырмап булса да, барыбер сөреп чыгам», дип ашыга-ашыга җирләрен чәчеп чыктылар. Кайсылары авыр сукага үзләре җигелеп, балалары белән хатыннары суканы арттан, яннан эттеләр. Кайберләре көч-хәл белән кыш чыккан сыерларын җиктеләр. Бер ише кешеләр басуга көрәк тотып бардылар. Сукаланган җирне кул тырмасы белән тырмаладылар. Чәчкән ашлыкны кыш-кырт чүпләмәсен дип, көн-төн басуда сакта тордылар. Яз бөтен нәрсәгә тереклек сулышын өрде. Урман болыннарда хәзер яфрак.
яшь үрентеләр, сутлы кайры, ашарга ярарлык үлән тамырлары, суда балык бар. Һич югы бака бар. Кырда чыпчык, карга, күгәрчен, шәүкәсе бар. Булар һәммәсе ашарга ярый. Ничек сөенмисең, ничек өметләнмисең. Җиргә дә орлык чәчелгән, анысы яңа уңыш бирәчәк. Быел басулардагы авырыш халыкның күңелле сабан туен алыштырды. Ат чабышы урынына сыер җигеп җир сөрү, күңелле шау-шулы уеннар урынына кулга авыр көрәк тотып җир казу булды. Әмма хәлдән тайдырырлык бу авырыш хәзер кешеләргә күңелле сабан туе уеннарына караганда күбрәк шатлык һәм өмет бирә иде. Каладан Габдулла байның йортыннан һәм кибетеннән алып кайткан акча белән мал Миңлебай Вафасына көч-куәт һәм ышаныч бирде. Хәзер инде ул җыеннарда һәр вакыт масаеп кына үз фикерен әйтә башлады, анасыннан да бигрәк йыртылачрак булып китте. Аның 2 кыр аты каладан паёк һәм чәчүлек ашлык ташыды. Ниһаять, Вафа да чын куштан булып китте. Һәм бүтән куштаннар шикелле ат биреп торган өчен ашлыгын да ачтан үлгән ярлыларның бер өлеш җирендә алды. Авыл хәзер 2 генә төркемгә, ачлар белән тукларга һәм атсызлар белән атлыларга гына бүленгән иде. Ярлылар ачтан үлеп бетте, урта хәллеләр алар хәленә төште, байлар исә тагы да байып китте. Урталык калмады. Куштаннарга усал патый карчык белән хәйләкәр Вафаны дус итү файдалы иде. Шуңа күрә аларны кочак җәеп үз араларына алдылар. Ә Сафа ярлылар арасында калды. Вафа үз җирен 2 аты белән сукалап, эре бертекле яхшы орлык чәчте. Сафа хатыны Саҗидә белән ындыр артына чыгып, җиренең тиресләгән өлешен китмән, көрәк белән казыды да казна биргән орлыкны чәчте. Аннары җирен кул тырмасы белән тырмалап чыкты. Мәхмүд Галәү. Булганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Он 16-нчы бүлек. Ашлык урынына балчык. Басуларда ашлык өлгереп килә иде. Аның бәясе кыйбат, ләкин шуннан да артык күтәрелми. Кешеләр элекке чаклардагыдан да бигрәк эш эзли. Байлар үзләренә арзанлы эшче куллар яллый. Сабирҗан мәзин белән Әсма Остабикә сәүдә эшләрен ташладылар. Мәзин ярлы йортларга яңадан чыпта сугарга мунчала өләшә башлады. Остабикә исә кызларны кул эшенә утыртты. Тормыш элекке хәленә кайтып бара иде. Тик бер Әкрәм карый гына тернәкләнеп җитә алмый. Аларның чәчкән игеннәре юк, хәлләре көннән-көн начарлана бара. Ничек итеп булса да, көзгә кадәр яшәргә кирәк. Аннары бәлкем мәктәп ачылып, тормышны җайлап җибәрергә мөмкин булыр. Әгәр көз көне дә мәктәп ачарлык бала җыелмаса, ул чагында ни белән көн күрмәк кирәк? Гамсыз ваемсыз Әкрәм карый гадәтенчә һаманда Ходай биреренә ышана иде. Җиһан байтак вакыт уйланып йөргәннән соң, яңадан кулына энә алып, авыл халкына кием тегә башлады. Яңадан тегүче Җиһан булып китте. Ул барлык ишле гаиләләрне йөреп чыгып, күлмәк, ыштан, чикмән, тун, тула оеклар тегәргә алды. Бик тырышып яңа киемнәр дә тегә, искеләрен дә әйләндереп, бозып яңа итә. Ул оек бияләйләр бәйли, йон өрли, җептә ката иде. Аннан күреп, Җиһанның кызлары да эшкә утырдылар. Булдыра алганча әниләренә ярдәм итә башладылар. Ләкин алар чәү эшләсәләр дә тамаклары туярлык ризык юнәтә алмыйлар. Гаилә яртылаш алабута кушкан кара икмәк белән генә туенып яши иде. Өлкәннәр әле булай ачлы-туклы яшәүгә ничек тә түзә. Әммә кичкенә Исмәгыйль гел ашарга сорый, елый, кычкыра. Җиһан абыстай төрле йомыш тапкан булып, аны өйдән чыгарып җибәрә. Ләкин Исмәгыйль бик тиз әйләнеп кайта да яңадан ашарга сорый башлый. Бер көнне Исмәгыйль бик карыны ачканга һәм ашыйсы килеп эче авыртканга баскычта елап утыра иде. Шул вакыт капка ачылып,
ишек алдына аның яшьтәше Сабирҗан мәзиннең төпчек улы, кып-кызыл битле симез Кәрим килеп керде. Исмәгыйль башын читкә борып, күлмәк итәге белән күзләрен сөртте дә, борынын сеңгергәч, Кәримгә таба борылып карады. «Әйдә уйнарга, су буена төшәбез. Анда сутлы балчык таптым мин, әйберләр әвәләп ясарбыз», – диде Кәрим. Исмәгыйль ашыйсы килүендә, елаганын да, әнисенә үпкәләгәнен дә онытып, «Әйдә!» – дип, баскычтан сикереп торды. Ике дус урамга йөгереп чыктылар. Җиһан абыстай улы Исмәгыйль тиз генә кайтмас, ашарга сорап йөдәтмәс дип сөенеп, яңадан үз эшенә кереште. Йорттагы башка кешеләрнеке кебек, Әкрәм карыйның да тамагы аш иде. Көйсезлеккә ул да Исмәгыйльдән бер дә ким түгел. Ләкин Җиһан аның зарлануын ишетмәгәнгә салыша иде. Ул эшеннән аерылмыйча гына кызына: «Менә шушы оякны типшеп куй әле, кызым. Бүген үк эшләп илтергә вәгъдә иткән идем», – диде. Тагы тынлык урнашты. Җиһан белән кызы эшләрен дәвам иттерделәр. Исмәгыйль белән Кәрим су буена төшкәч, җиңнәрен, ыштан балакларын сызганып, ташу суы казыган чокырга керделәр дә, аннан йомшак сутлы бал чыгаларга керештеләр. Малайларның чырайлары икесенеке бөтенләй ике төрле иде. Алсу, симез битле, янып торган иренле Кәрим күпереп пешкән кабартмага охшаган. Күзләре ялтырый, итләч беләкләре терсәк турысында чокырланып, батып-батып тора иде. Исмәгыйльнең йөзе ябыгып саргайган, иреннәре күгәргән, күзләре тоныкланып калган иде. Малайлар бик тырышып балчыктан сыер, ат, сарык ясадылар. Чыра кисәге белән аларга күз тиштеләр, үлән һәм чыбык кисәкләреннән аяк, койрыклар куйдылар. Балчыктан зур гына тагараклар ясап, шулар янына хайваннарны бастырдылар. Аларның да ашыйсылары килә бит. Менә бусы эт. Ул йортны саклый. Эт янында азык белән савыт тора. Этнең дә ашыйсы килә. Исмәгыйль шунда кинәт уеннан туктап: «Мин өйгә кайтам», – диде. Кәрим аның ни өчен болай тик томалдан кайтырга җыенуын аңламады. «Ярый, хәзер кайтабыз. Менә эткә ипи генә ясыйм», – диде Кәрим. Ипи сүзен ишеткәч, Исмәгыйль җанлана калды. Аның эче авырта, куллары калтырана башлады, күз алды караңгыланып китте. Ипи, эткәме? Тизрәк яса, Кәрим», – диде ул. Кәрим балчыктан күмәч ясап иптәшенә сузды. «Мә, эт алдына куй, кәҗәләр ашамасын». Балчык күмәч чыннан да ипигә охшаган иде. Исмәгыйльнең авыз сулары килде. Ул тиз генә ипине алды да, аны-моны уйлап тормастан сындыргалап кабып та җибәрде. «Ташла, җүләр, үләсең ич! Балчыкны ашыйлармыни?» – диде Кәрим гаҗәпләнеп. Исмәгыйль аңлап алып, балчык күмәчне тиз генә җиргә ташлады. Колак төбендә иптәшенең «үләсең ич» дигән сүзе яңгырап торды. Малайның күз алдына ачлыктан шешенеп үлгән кешеләрнең мәете килде. Курку тойгысы ашыйсы килүендә эче авыртуында басты. «Беләсеңме нишлик, Исмәгыйль?» – диде аннары Кәрим. «Нишлик?» «Әйдә, безгә киттек. Абый миңа арба ясап бирде. Шундый да шома, шундый да матур. Көпчәкләре дә, тәртәләре дә бар. Менә күрерсең». «Әйдә алайса, киттек», – диде Исмәгыйль. Малайлар елгада кул-аякларын юып, җиңнәрен, балакларын төшерделәр дә мәзиннәргә киттеләр. Аларга мулла йорты яныннан узып барасы иде. Шул турыдан үткән чакта озын ак күлмәк, бой-бой төшкән җиңсез казаки, башына ак түбәтәй кигән Шәмси мулланың капка төбендә басып торуын күрделәр. Малайлар адымнарын әкренәйтә төшеп, бер-берсенә төртешеп алдылар да, үзара нидер пышылдаша-пышылдаша, рәеп кенә муллага таба килә башладылар. Килеп җитәрәк, уң кулларын күкрәкләренә куеп, икесе бер юлы сәлам бирделәр. «Әссәламу алейкум!» Шәмси мулла малайларны күреп: «Исмәгыйль, кил әле!» – диде. Исмәгыйль туктады. Кәрим үз юлы белән китеп барды. «Теге казларны куып китер әле, улым. Әнә тыкрыкка керделәр. Кара аны, суга күрмә», – диде мулла. Исмәгыйль ата каздан уттан курыккандай курыкса да, мулла кушканны тыңламый кала алмады. Шүрли-шүрли генә булса да казларны куарга китте. Малайның бәхетенә каршы ата каз бүген михырбанлырак иде, күрәсең. Дөрес, ул муенын сузып, малайны ысылдап каршы алды алуын. Шулай да аңа ташланмады.
Исмәгыйль мулланың казларын өйләренә куып китергән арада, Кәрим үз өйләренә җитеп, капкаларыннан кереп тә китте. Шуннан соң инде Исмәгыйль үз өйләренә кайтып китәргә булды. Шул вакыт Әсма остабикә тәрәзәдән башын сузып: «Кер әле, улым!» дип эндәште. Малай килеп кергәндә, Әсма аш ягындагы иркен сәке өстендә төрле төстәге җеп йомгакларын аерып утыра иде. Сәкенең түрге башына яңа гына мичтән алып берничә бөтен кайнар ипи тезеп куелган иде. «Менә бу йомгакларны апаларыңа алып кайтырсың», диде Әсма. Ач малай сәкедәге тәмле ипиләрне күргәч бөтенләй онытылып ук китте. Әсманың әйткәнен ишетмәде дә. Аннан сәке янынарак килде дә: «Кыш көне әни дә шушындый дәү ипиләр пешергән иде», дип сөйләнеп куйды. Остабикә ач малайның хәлен аңлаудан бик ерак иде. Шуңа күрә ул: дип кенә куйды да яңадан йомгакларын санарга кереште. Исмәгыйль кырыйдагы кызарып пешкән ипигә сакланып кына кулын сузды. Бармаклары кытыршы ипи катысына тигәч түзмәде. Бер кисәк сындырып алып, авызына каба башлады. Әсма моны шунда ук күреп алды. «Кит, җүнсез, кеше әйберсенә сорамыйча кагылалармыни, ризыкны тутарга ярамый», дип, симез ак кулы белән Исмәгыйльгә шапылдатып сугып җибәрде. Ипи малайның кулыннан идәнгә төшеп китте. Шул вакыт каяндыр мәче сикереп төшеп, ипине эләктереп алды. Ләкин коры ипи катысын ошатмады ахрысы. Тәпие белән селкетеп, иснәп карады да әкрен генә китеп барды. «Нигә кеше әйберсенә кагылырга ярамый? Аннан да үләләр микән?» дип уйланды малай. Әсмә җеп йомгакларын төйнәп Исмәгыйльгә сузды. «Мә, апаңа алып кайтып бир. Нишләргә кирәген үзе белә. Әйт, юкка әрәм итмәсен. Ишеттеңме?» Малай берни ишетмәде. Остабикә сүзен кабатлап әйткәч кенә, Исмәгыйль игътибарына алмыйча: «Ишеттем», дип җавап кайтарды. Аның уенда әле һаман да сәкедә тезелеп торган тәмле икмәкләр белән идәнгә төшкән теге ипи кисәге иде. Кыш көне әни дә шундый дәү ипиләр пешергән иде, дип уйлана бирде малай. Әкрәм карый кышка ике өлкән кызын калага илтеп, сәүдәгәрләргә асрау итеп урнаштырган иде. Ичмасам тамаклары туяр, шәт, бүләк мазары да тияр үзләренә, аннары бәлкем кияүгә дә чыгып куярлар. Кала бит ул авыл түгел, дип уйлады ул. Көз көне тагы калага китте. Бу юлы ул 8 яшьлек малае Исмәгыйльне алып барып, шундагы бер мәдрәсәгә урнаштырды. Алла боерса, ачтан үлмәс әле. Шәкертләргә самавар куяр, идәнен себерер җыештырыр, шуның өчен ашатырлар әле, дип үзен үзе юатты Әкрәм карый. Шук чая Исмәгыйльнең калага китүе Шәмси мулланың Казан мәдрәсәсеннән куылган улы Барый Мәхдүмнең Бохарага укырга китүе белән бер вакытка туры килде. Игеннәр әйбәт кенә уңган берничә ел узды. Ачлык елны күргән хәлләр әкренләп онытыла барды. Бер вакыт көз көне авылларда патша вафат дигән хәбәр таралды. Кайберәүләр моңа сөенеп, манифест чыгарырлар, салымнарны бетерерләр диделәр. Ләкин патшаның үлүенә кайгыручылар да булды. Әйбәт патша иде, мәрхүм. Мөселманнарны рәнҗетми иде, мәчетен салдырырга да, намазын укырга да рөхсәт итә иде. Ә менә яңа патшаны мөселманнарга дошман дип әйтәләр. Патша инде ул, салымын түләтә, түләмәсәң аркаңны камчы белән кайызлый. Без мужикларга патша үлгәннән кайгырасы юк. Яңасы булганга да сөенәсе юк. Манифест ясап, кешеләрне төрмәдән чыгарырлар. Крестьяннарга алпавыт җирләрен бүлеп бирерләр. Бик бирәсләр ди. Тот капчыгыңны, карга-карганың күзен чукыганын кайчан күргәнең бар? Бер катлы, дип, Тултаҗи белән аның дуслары андый кешеләргә көлеп җавап кайтардылар. Старшинаның боерыгы буенча җомга көнне Шәмси мулла намаздан соң халыкка яңа патша хәзрәтләренә озын гомер теләп дуга кылырга кушты. Шул ук старшина боерыгы белән бер көнне Файзулла староста халыкны каравыл өенә җыйдыртып манифест укыды. Тәхеткә яңа патша менү уңае белән туган өметләр шундук җимерелде. Алпавыттан җир алу, шайтаннан иман өмет итү белән бер инде ул. Алпавыт сүзен тыңлап, ыштансыз калдык инде. Ә безне тагын шул сүз белән сыйлыйлар, диде Таҗи, манифест сүзләрен ишеткәч. Ярлы крестьяннар патшаның алпавытларга нинди карашта икәнлегенә тагын бер тапкыр ышандылар. Бары тик мулла мәзиннәр генә мәчетләрендә
патша хәзрәтләренә озын гомер теләп дуга кылалар. Алардан күреп, байлар белән куштаннар да шуны ук эшлиләр иде. Мәхмүд Галәү. Болганчык еллар. Ашлык урынына балчык. Он җиденче бүлек. Корбан. Сафа белән Саҗидәнең тормышлары түгәрәк түгел. Балалары юк иде аларның. Хәзер инде тормышлары бөтен яктан да рәтләнгән җайлангач, аларны әнә шул кайгы гына борчый иде. Инде барлык чарасын сынап карадылар. Әкрәм карыйдан яздырып алган бөтине чиратлашып муеннарына тагып йөрделәр. Тәлинкәгә Ясин сүзләрен яздырдылар. Шуны юып, суын дуга укып эчеп карадылар. Бөтен әфсен-төпсенне әйттерделәр. Барлык багучыларны йөреп чыктылар. Әллә ничаклы садака өләштеләр. Саҗидә хәтта Марый зиратына да барды. Каладагы атаклы ишан хәзрәтләре янына да барып кайтты. Патый да үзе белгән барлык чараны сынап карады. Ислам динендәге бөтен ырымны кулланып бетергәч, мәҗүси аллаларга мөрәҗәгать иттеләр. Марый багучыларының барлык киңәшләрен эшләп карадылар. Мәҗүсиләр җиненнән ярдәм сорадылар, ләкин берсенең дә файдасы тимәде. Саҗидә һаман балага узмады. Ахырында ул үзенең бала анасы була алмаячагын аңлады, шулай да бирешергә теләмәде. Бер көнне ул ире белән сөйләшкәндә әйтә куйды. «Әллә тагы бергә өйләнәсеңме? Балабыз булыр иде ичмасам», – диде. Сафа хатынының бу сүзен шаяртуга санап җавап бирмәде. Бер көнне Сафа урамнан йөгереп барган бер малайга карап: «Ходай безгә малай үстерергә язмагандыр инде», – дигәч, Саҗидә янә: «Өйлән, җаным. Үзем яучылыйм, ичмасам бала үстерербез», – диде. Сафаның ачуы килде. «Юкны сөйләмәле, каян килә синең башыңа шундый тузга язмаган сүз?» «Нигә тузга язмаган булсын? Ике хатын алу шәригатьтә югышмыни? Кайбер ирләр өлкән хатынын җылата-җылата өйләнәләр әле. Өйләнсеннәр. Мин әле сиңа үзем әйтеп торам». Моңа каршы Сафа җавап кайтармады. Саҗидә сүзен куәтли бирде. «Гомергә баласыз каласың килмәсә өйләнергә кирәк. Инде бөтен чарасын сынап карадык бит. Башка чара калмады инде. Талашмыйча, тату яши торганын үзем табып бирәм. Күздә тоткан кешем бар минем. Аннары балаларыбыз да булыр, мин аларны үз балам кебек яратырмын. Мин сине шаяртасың гына дип торам. Син чынлап сөйлисең икән. Әйтмә дә, уенга да китермә. Мин андый эшне эшләмәячәкмен», – диде Сафа. Мәгәр Саҗидә уеннан кайтмады. Җае чыккан сайын шул хакта әйтә торды. Аның үз йортларында бала күрәсе килү, бала сөю, бала иркәләү теләге артканнан арта бара иде. Бер көнне ул өйләренә күрше хатынының 2 яшьлек малаен алып керде дә, ире янына утырып, баланы әле үчтеки итеп сикертә, әле итәгенә яткырып тирбәтә, әле тузанга буялып беткән битләреннән чупылдатып үбә башлады. Сафа да бала белән кызыксынып китте, эшен ташлап аны үзенә дәште. Малай баштарак чит абзыйны өнәмичәрәк торса да, бераздан Сафага бара башлады. «Тукта, юындырып килим әле үзен», – диде Саҗидә. Баланы баскычка алып чыгып, битен кулын юдырды, чиста сөлге белән сөртеп, уйный-уйный аны өйгә алып керде. Сафа бөтен эшен онытты. Малайны кытыклаган булып, чөеп, сикертеп, бармакларын шартлатып, бала белән әвәрә килде. Малай чырык-чырык көлде, Сафаның борынын тартты, йомшак сакалы эченә бармакларын тыкты. Сафа, бала белән мавыгып, озын гына буйлы шадра хатынның өйгә килеп кергәнен дә сизмәде. «Мин тагы дөнья бетереп улымны эзлим, су буена да төшеп мендем, малайлар сездә икән», – диделәр. «Пычранып беткән шул малайны ничек сөясегез килә? Тапкансыз», – диде хатын. Малай әнисенә таба омтыла башлады. Менә бит, әнисенә бала нинди якын. Дүртәү булса да, баласы күздән югалу белән үк эзли чыккан.
унау булса да, берсен дә кешегә бирмәс иде, диде Саҗидә. Әйтмә дә инде, Саҗидә, барысы да якын, барысы да йөрәктән өзелеп төшкән шул. Мәшәкатьләре күп булса да, вакытында ашамыйсың, вакытында йокламыйсың, барыбер жәл бала, дип, күрше хатыны баласын кулына алды һәм ишек төбенә җиткәч, менә сезнең бала-чагагыз юк. Тыныч, рәхәт шул, диде. Сафа нидер әйтмәкче иде дә, Саҗидә тагын теге сүзне башлар дип әйтми калды. Ә Саҗидә баланы өйгә шул сүзне яңадан кузгатыр өчен дип алып кергән булган икән. Менә нинди бит ул дөнья. Берәүләргә Ходай артыгы белән бирә, берәүләрдән берне дә кызгана. Бик сөйкемле бала. Көнләшми түзмәссең, диде Саҗидә. Ире эндәшмәгәч, каян килгән сиңа шул хәтле кирелек? Өйләнүнең ни авырлыгы бар инде сиңа, я? Диде хатын. Син, Саҗидә, бөтен өйнең асты өскә килсен дисең ахыры. Тыныч кына тора алмыйсың, диде Сафа ниһаять. Бер дә алай булмас. Мин сиңа бик сабыр, күндәм кызны яучылыйм. Йортка бернинди талаш китермәячәк. Алай булмый ул. Яшь хатын ул, гел яшь хатын булып калачак инде. Юк, мин сиңа шундыйны табам. Ниндине табасың? Я әйт. Саҗидә үзенең җиңүен сизеп, әйтимме? Диде. Әйт. Сәлим кызы Хәтирәне. Керпе кушаматлы Сәлим ачлык елны исән калган бик аз ярлыларның берсе иде. Ул бөтен тирә-юньдә иң яхшы такта яручылардан санала. Һәр елны көз җиткәч, озын пычкасын аркасына асып, авылдан читкә чыгып китә. Кышкы бураннарда да, көзге әшәке яңгырда да, язгы пычракта да ул аркасындагы пычкасының шыңлавын тыңлап, җайга гына атлый-атлый авылдан авылга йөреп, кешеләргә такта яра. Якын тирәдә эш булмаса, такта яру заводына барып яллана. Һәр елның 8-9 аен ул читтә йөреп үткәрә иде. Сәлимнең кечкенә генә өе тирәсендә абзар кура да, читән дә юк. Хәтта аның чәчкән җире дә юк. Ул ел саен җәй көне авылына кайта, кыйшаеп беткән өендә берничә ай ял итеп йокы туйдыра. Ачлык елны Сәлим җәй көне үк авылдан чыгып китте. Такта яру заводына эшкә ялланып, җәен кышын шунда эшләп уздырды. Ачлык үтеп, авыл халкы бераз хәлләнә башлагач, яңадан авылдан авылга йөри торган булып китте. Хәзер ул менә тагы җәйгә Мәүлә кылыга кайткан иде. Базык буйлы, киң җилкәле бу ир, күндәм, юаш бер кеше булса да, башкалар белән дуслашырга яратмый. Кешеләр аның белән бик аз сөйләшәләр, шуңа күрә ул үзе дә бик сирәк сәлам алыша. Әнә шулай кеше яратмый, кешеләрдән читләшә торган гадәте өчен дә аңа Керпе дигән кушамат биргәннәр иде. Сәлимнең хатыны исән чакта балалары әниләре белән авылда кала торган иде. Хатыны үлгәннән соң Сәлим аларны үзе белән ияртеп йөри башлады. Бер туктаусыз авылдан авылга, заводтан заводка күчеп йөрүнең балаларына да тәсире булмый калмады. Мәүлә кылы яшьләре белән алар арасында ниндидер бер киртә хасил булган кебек иде. Авылда аларның якын дуслары юк. Җәй көне Керпенең балалары еш кына авылның таза хәлле кешеләренә ялланып, урак-ура печән чабалар. Авыл гадәтләреннән бизгәч, алар бик күп нәрсәдән читләшәләр. Аларны якты йөз белән каршы ала торган бердән-бер йорт Миңлебай Сафасы йорты гына иде. Яхшы күңелле, акыллы Саҗидә аларның хәлләрен аңлап, үзләренә ияләштерде. Сәлимнең өлкән улы әтисе шикелле үк көчле, таза Вәли дә, озакламый атасының кушаматын алып, аны Керпе Вәли дип йөртә башладылар. Сәлим биек кузлага салган юан бүрәнә өстендә канатларын җәйгән бөркет шикелле җилпенеп-җилпенеп пычкыны салмак кына йөрткәндә, Вәли астан әтисенә булыша. Сәлим авырыбрак китсә, аның урынына өскә улы менеп, абыйсына булышырга Хәтирә килә. Күбрәк вакыт кыз әтисе белән абыйсына аш пешерә, керләрен уа, ямый яки берәр җиргә көнлекче булып эшкә яллана иде. Кай ягы беләндер Хәтирә ирдәүкә Саҗидәгә дә охшаган иде. Сөйкемле, чая, аның шикелле үк кыю иде. Ихтимал шуңа күрәдер Саҗидә аны аеруча ярата. Өстәвенә Саҗидәгә аның тырыш, сабыр булуы да ошый. Гел ирләр арасында үскәнгә, Хәтирәгә яшьтәш кызларында очрый торган вакчыллык, көнчелек кебек сыйфатлар хас түгел иде.
Тормышның бик күп ачысын төшесен күргәнгә, Хәтирә булганы белән канәгать була белә, авырлыкларга түзә белә иде. Ирен Хәтирәгә өйләндереп, Саҗидә үзенә яхшы дус табасына ышана. Йортына көндәш түгел, киңәшче китерәсен яхшы белә иде. Җәйнең кояшлы эссе бер көне. Талгын гына искән йомшак җил авыл башыннан чәчәк атып утырган үләннәрнең тәмле, баллы исен алып килә. Сафа белән ныгытып сөйләшкәннән соң, Саҗидә икенче көнне иртүк Сәлимнәргә китте. Сәлим зур гына таш өстендә пычкы кайрап утыра иде. Пычкының тар очын ике тез арасына кыстырып, киң ягын култык астыннан уздырып җибәргәндә, 3 кырлы игәү белән пычкының тешләрен кайрый. Кереп килгән Саҗидәнең күләгәсе Сәлимнең аягы янына төшкәч, керпе күз кырые белән генә аңа карап алды да яңадан эшенә кереште. Нишләп утырасың, Сәлим абзый? Менә корыч кимереп утырам әле. Саҗидә шундагы икенче бер ташка утырды. Сәлим пычкыдан башын күтәрмәде. Саҗидә аның эшләгәнен озак кына сүзсез карап утырды да: «Ник дәшмисең? Ичмасам, ни йомыш белән йөргәнемне сорар идең? Пычкысына багынган да каткан», – диде. «Катмыйча», – диде Сәлим башын калкытып. «Атым да, сыерым да, сукам да бит ул минем. Карап тормасаң, хәзер бозыла, тутыга башлый. Йомышың булса әйтерсең, булмаса, бераз утырырсың да китәрсең. Мин бер зур эш белән килдем әле». «Нинди эш белән?» «Яучы булып». Сәлим учына төкерде дә, игәүне әйләндереп, яңадан пычкысын кайрарга кереште. «Шуннан башка эшең юктыр шул. Рәхмәт инде, Саҗидә. Мин өйләнергә җыенмыйм әле». «Юк, Сәлим абзый, мин синең яныңа килмәдем. Хәтирә янына килдем». «Хәтирә янына? Алай булгач, нигә аны миңа әйтеп торасың? Бар, үзенә әйт». Саҗидә керпедән андый сүз көтмәгән иде. «Хәтирә үзе риза булса, син каршы килмәссеңме соң?» «Нишләп каршы килим ди мин? Кемгә яучыласам дамы? Әйттем ич инде». Саҗидә таш өстеннән торып өйгә таба китте. Карындыклы тәрәзәләр аша өй эченә сыек кына яктылык саркып керә. Җир идән чиста итеп себерелгән, бөтен өй эчен диярлек биләп алган сәке кырыенда Хәтирә кул эш эшләп утыра. Аргы почмакта Вәли йоклап ята. «Ни хәлләрегез бар?» – дип яңгыратып исәнләште Саҗидә. «Тавыштасың үзең дә, Саҗидә апа. Йокымнан уяттың. Шундый матур төш күреп ята идем», – дип сөйләнде Вәли. «Шулай кирәк сиңа, көпә-көндез йоклап ятмассың. Эш булганда эшлибез, булмаганда йоклыйбыз», – диде Вәли. Һәм икенче ягына борылып ятып тагы гырлый башлады. Хәтирә белән вак-төякне сөйләшеп алганнан соң, Саҗидә туп-туры төп эшенә кереште. «Беләсеңме, Хәтирә, мин сиңа яучы булып килдем бит әле», – диде ул. «Чынмы? Кемнән? Ә үзең кемнән дип уйлыйсың соң?» Хәтирә үзе белән кызыксынырдай егетләрнең исемнәрен берәм-берәм әйтеп чыкты. Ләкин Саҗидә ул атаган саен: «Юк, юк, ул түгел», – дип кенә әйтә торды. «Алайсам, белмим инде, Саҗидә апа, үзең әйт», – диде Хәтирә. «Мин яучылаган кешегә барырсыңмы соң?» «Син миңа начарлык теләмисеңдер ич. Сафага барасыңмы?» «Сафага? Сиңа көндәш булыпмы?» «Әйе». «Кит әле, Саҗидә апа, сөйләмә булмаганны». Саҗидә кызның аптырашта калуын күреп, ни сәбәптән ирен өйләндерергә теләвен һәм ни өчен Хәтирәне сайлаганлыгын сөйләп бирде. «Майыбызга чыдый алмаганга түгел, Хәтирә. Бала кирәк безгә. Син безгә матур-матур балалар табып бирер идең». Хәтирә шоркылдап көлеп җибәрде. «Әгәр мин дә тапмый торган булсам, табарсың. Икәүләп булышырбыз», дигәч, икесе дә көлешә башладылар. Бөтен авыл шаугыр килеп җыенга әзерләнгән көннәрдә Керпе Сәлим йортында кечкенә генә туй ясадылар. Никах укылган кичне үк Хәтирә Сафа йортына күчеп килде. Миңлебай Сафасы бөтен авылның исен китәреп, 2 хатын белән тора башлады. Алар йортында гадәттә күп хатынлы кешеләр йортында була торган талаш, кычкырыш, гауга дигән нәрсә бер кайчанда булмады. Саҗидәнең ни сәбәптән йортына көндәш кертергә риза булуын һәм ни өчен кеше арасында танылмаган Хәтирәне сайлавын беркем аңлый алмады. Бу турыда бик озак сүз куерттылар, өчесенең дә бик озак гайбәтен саттылар.
Берәүләр Саҗидәне кызганды, икенчеләре Сафаны. Ирдәүкәгә өйләнеп уңды бу Сафа. Аның эш яхшы хәзер, бер юлы 2 бияне җигә. Жүнлерәк кыз таба алмады микәнни? Ул керпе кызының нәрсәсенә кызыккандыр, дип, аларның икесеннән ачыктан-ачык көлеп сөйләүчеләр дә байтак булды. Патый бу туйга үзенең бернинди катнашы юклыгын күрсәтергә тырышты һәм очраган бер җирдә: «Өйләнергә ниятләвен үземә әйткән булса, мин аңа бер дигән кыз димләгән булыр идем», дип сөйләнде. Ике ага-эненең арасы тагы да суына төште. Вафа белән Патый Сафа белән Саҗидәне элеккедән дә битәр яратмый башладылар. Һәммәсенә дә шул Ирдәүкә генә гаепле. Миңлебай карт нәселен гел әнә шул хур итә, диделәр. Саҗидә кайнанасы белән Вафаның мондый сүзләрен ишетмәскә тырышты. 100 яшьлек Зөһрә карчыкны ул һаман да әйбәтләп карый, шул эше белән Миңлебай картка хөрмәт саклый иде. Хәтирәне үзенә көндәш итеп сайлап ялгышмады ул. Сабыр холыклы, тырыш Хәтирә Саҗидәнең яхшылыгын онытмады. Юаш табигатьле Сафаны да яратып китте. Алар өчәү дус-тату яши башладылар. Җыен атнасы узды, эш өсте дә җитте. Сафа, Саҗидә, Хәтирә өчәүләп басудагы эшләрен бик тиз эшләп бетерделәр. Көз җиткәч, керпеләр авылдан эшкә чыгып киттеләр. Хәтирә Сафа йортында тулы хокуклы гаилә кешесе булып торып калды. Кыш урталарында ул үзенең йөккә узганлыгын белде. Сафа белән Саҗидә тансык баланы каршы алырга әзерләнә башладылар. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2019 ел.